Так, друзья, всем привет. У нас тестовая проверка. Мы уже в прямом эфире. Совсем скоро подойдут девочки. И начнется уже основная часть. Вот, я пока проверяю тест, что происходит. Сейчас будет небольшая рекурсия. Проверяю тест, что происходит. Сейчас будет небольшая рекурсия. Проверяю тест, что происходит. Сейчас будет небольшая рекурсия. И так вот может длиться бесконечно. Все, супер. Вроде по звуку все хорошо. В общем, сейчас подойдут ведущие, девочки. И начнется первая в мире в истории YouTube 12-часовая трансляция на татарском языке. Сегодня, а также будет очень много интересных гостей. Вот, поэтому у нас тут должен работать чат. Чат должен работать. Вот, поэтому мы попробуем сейчас потестить чат. Вот я пишу. Привет. Ага. Так, здесь вот у нас... Мен уже шел телефоннан қарағанда фанилание. Так. Все, можно приступать. Ужас. Еще сердцем. А мы куда будем сажать гостя? В серединку, что ли? И каждый раз двигаться? Мы уже в прямом эфире вообще мы начали, время 10 часов. Вот, все, я даю девочкам. У нас смотрит уже 4 человека, поэтому, друзья, под ваши громкие аплодисменты встречайте дочь известного татарского писателя, сестра известной татарской телеведущей, внучка известного татарского бизнесмена Роберта Ришатовича Лерона. Почему Роберт Ришатович? Сами смотрите. Так, мында точно біздің шартып алайын ба деймін камераның ғана. Все, болды ғой. Барзға сәлем, қайырлы ерте. Менің есімім Лейла Лерон. Мен активист болам, татар тілін. Ты можешь спереди это сделать, не обязательно так сзади. Татар тілін өстірер үшін ұшытырған ұйышмалар. Бұл ваттық орындық просто. Шуңа көре мен отырасы келді. Так. Ішкі органдарын көрсетілер. Так, болды. Біз қазір Островский 21 урамында Баклажан деген антикафеда отырабыз. Эдуардқа бек зор рахмет. Сәлем. Сәлем, сіз бізді ешітесіз ме, көресіз ме? Бізге yazығыз, пожалуйста, біздің қараушылар болса. Ешітмәсәгіз, ерінлерден оқығыз, ме? Әйді башладық. Біз бүгін дүнияда болған ең ұзын татар тілінде туры эфир башлайбыз. Бәсін нешік? Мен алып барушысыз бана сізге құлаққа келдіңіз. Әйдіңіз алсын құлаққа. Хам біздің бүгін бик көп қонақлар болашақ. Бүтін қонақлар исемлігін сіз Лейланың инстаграмында таба аласыз. Мұнда сообщениеда да бар, үрдік. Сообщениеда да бар. Әгер де сізге қоядыр барға керек ме, піштерге керек болса. Біраз кетсеңіз де бұла, өзіңізге қызық болған кішілерні қарайсыз енді. Ең бірінші қонағы біздің Эльмира Муфтахова. Ол бұлайда танылған татар тілі оқытушысы еді, шағира. Қазір аның өзінің яңа шығылы бар. Ол татар планерлар һәм татар... Білі бітірмей нәрсе екен, неме? Ана татар шағалату уже қызық әйбір, неме? Но аны кішіріп, оңасын ие. Нәрсе тұрында ол. Күшетіп кетесің ме? Қазір біз соны сөйлеп кетіп Қызлар, ғафу етіңіз, бір тәкдим бар. Сізге керек кімгәдір телефонның ашырға
Chunki bunda chat niyedir ko'rinmay, o'zingizga translyatsiya kirarga, siz shu chatda endi ko'rasiz kishilarning so'rovlarini. Ярый. Yara? Anchakda ko'rmaymiz deshinlabdi. Bilmayman, ishlarni mana niyedir Не удается degan. Повторите позже degan. Не удается. Ярый, biz ana hozir Siz просто qo'yasizlar. men ishlayman. Elmira Silitra. Все, men unda qarab o'tiraman. Rahmat, Aymar, rahmat. Bizning yerda qarab o'tiramiz. Barangizga xayrli kunlar, xayrli ertalar. Mening ismim endi Elmira aytib ketdilar. Men bunda birinchi tadqiqot qatnashaman to'g'ri efirda. Bilimim bo'yicha men tatar tili o'qituvchisi. Belki qarashlar arasında meni biluvchilar bordir, o'quvchilarim da belki bordir. Sizga barchangizga salom. Men bugun sizga o'zimning yangi proyektimni taqdim etishim kerak. Uning ismi ataladi Tag Planner deb. Men sizga o'rnak uchun olib keldim. Shunday planner ijod etdik. O'zimning dizayner bilan ham uni sizga taqdim etishimiz kerak. Planner ol bizning 90-yillar tili bilan aytsak, kundaligida u bizning mana shunday otnoliq kundalik ravishda ishlangan. Unda kun sayin narsa ishlaysiz, narsa olasiz, borisida yozib borasiz. Yozib borgach, demak, borisida sistemali bo'ladi. Ham u sizning har vaqt qadringizda ko'z oldingizda turadi. Bundan tashqari plannerning ishida juda ko'p foydali ma'lumotlar bor, maqsadlar, yillik tilaklar, albatta balki bizning o'qiysi kitoblaringizni yozib borishga bo'ladi, ularni bo'yab anlarsini o'qiganlarini belgilarga bo'ladi. Qoraysi filmlar ismlarini belgilab borishga bo'ladi. Anlarsın bizning muhim datalar bo'ladi, yil bo'yida kimdir tug'an kuni, nimadir yubileylar, ham boshqalar. Anlarsın mana biz mening ko'p kishilarga aktualdir deb o'ylayman. Qaysi sayt, qanday parol bilan kirasiz, login bilan kirasiz, shularni yozib borishga, chunki u bizning barasida istab qolmaydi. Uni olaysanni yo'qotirga yaramaydi. Uydan chiqarmaysan endi. Uyda o'tirib. Ham turmush balansi hozirgi vaqtda juda populyar. Колесо balansi жизни deganida turmush balansini yasarga bo'ladimi? Ijod etish uchun sizga Shu turmush balansini 3 oyga bir ishlarga qo'shalar endi psixologlar. O'zgartirami? Ishingni o'zing ko'rasan endi. Endi shunday otnaliq bit deb aytganda bir otnaga qaralgan. Ham shunday bitlar bizning yil bo'yida yetarlik. O bilan bu birni yarataman. Ham mana bu bizning ijod etish uchun anda ko'rinmaydi, unda nuqta. Shunday nuqtali bit yozmalar uchun bunda har kishi o'zicha ijod etadi. Rasm yasarga ham mumkin bu nuqtalar yordamida, yozilga ham mumkin. Mana shunday bizning planner. Men buni sizning huzurga taqdim etasi keladi. Bizga bular ketaymi? Belki. Besinchi so'mlam. Haligi planner 500 so'm turadi. Bu shunday unikal ekzemplyar deb aytiladigan, unikal deb har tiraj sanog'lig'ini shunga ko'ra tezroq olib qolishga oshig'ingiz. Ham shu plannerlarga birga nechta deb aytdik, qo'shimcha bo'lar endi shunday trackerlarda chiqardik. Ular tusli, turli. Ularning har bir turli ayrim ishlargami nechik? Ну, aytib o'z nendek temalarga, unda suv ishlarga Trackerlar nabor deb ataladi. Biz ularni olgan kishiga motor ettirib turib beramiz. Upakovkasi bilan o'zini tortmasi deb aytdik. Mana 10 kunga 70 so'z degan chet til o'rganish bo'yicha bizning checklist. Suv trackeri biz organizmdagi suv balansini kontrolda tutish uchun Bu kuni nechta ishga kerak? O'sha 8 stakan. Har kishi o'zicha belgilaydi deb o'ylayman. Masalan, kim 200 milligram ishga bir ichganda, men bir ichganda bir stakanini ichaman. Shunga ko'ra o'zimni odatga qaytaman. Ham bizning salomatlik trackeri, biz endi sport bilan shug'ullangan kishiga yoki zalga yurgan kishiga, sport zalga yurgan kishiga o'zining salomatligini tartibda turadigan kishi uchun checklist. Kitob o'quv checklisti. Bunda shulay ochiq checklist bu. Bunda har kishi yoza oladi, necha bit o'qiganini yoki kitobning ismini yozirga mumkin. Bir oyga qaralgan har bir checklist. Bu endi mana to'g'risincha ijod uchun mumkinliklar bor bunda. Bunda har kishi o'zining odatlarini ayrim yoza oladi. Bu belgilanmagan. Bunda yaxshi odat deb aytibizda. Har kishi o'zi yozadi. Har kishi o'zi yozib, o'zi belgilab oladi. Yaxshi odatda masalan tamak tortmovda bo'lishi mumkinmi? Tortmov bo'lsa yaxshi. demak tortasi keladi. Tortma kunlarini qo'yib borasiz krestiga deb тоже yaxshi motivatsiya men uchun. Ham endi bizning madari bor. bu A1 soat vaqtida
Bu A5 formatındagı mümkinlik var Yesile. Bu A5 formatındagı checklistlar boldu. Demek A5 formatındagı checklistlar Ayman bunun işine planner işine kirip o'tira ala. Men холодильникка qo'yarım. Planner qo'yishni zo'rlaydi. Zo'rroq boring, все olmadim. Hayır. Hozir maxsus холодильникка qo'yish uchun xo'jalikalar uchun mana shunday otnaliq menyu degan checklist bor. Otnaliq menyu bir taqir yozib qo'yasizda bir ikki taqir yozib qo'yarlar, otna bo'yina narsa Bu olasiz. tegi restorandagi Narsa pishirasiz. Erigizga berasizda bugun qo'ysa menyuni so'rasin deb. Bugun penjemi shanbeniki bo'lsa Или bu tegi sho'rniki kibik. Men pajishabi baliq qinashi. Eng yaxshi ayber deb o'ylayman, o'zimning tajribadan chiqib ishladim. Chunki ayber olganda kibitga kiramiz, tilasa narsa yeb chiqamiz. Natijada bir nima foydali ayber bo'lmaydi. Astoshisi bo'lar Oshisi kelganda tegi narsada bo'lsa yeb chiqamiz-da, keyin toqqa deb aytamiz. Ham shaqqatmi endi. Ko'rinadi bir narsada oshirib hazırlarga olmaganmiz ekanmiz. Biz osh bo'lganligini tilasa narsa yeb chiqqanmiz. Spisak bilan, ismlik bilan bersang kibitga byudjetga sezilarli ekonomiya bo'ladi. Mana qizlar istab qoldirig'iz. Ham tomoshachilar sizga. Alga taба ketdik otnaliq plan. Bunda bular barcha qog'oz variantda, shunga ko'ra bularga yozirga bek joyli, u qolin qog'ozda ishlangan karton simon. Yozirgamki otna bo'yina narsalar ishlaysiz, endi planlaringiz bor. Ham boshqalar. Ham so'nggisi bizning yaratgan qadrli bolalarimiz uchun u bizning yaxshi odatlar tracker deb ataladi. Bolalar bizning 21 kunga, 1 oyga ularning tuzumlari yetmish, shunday. Shunga ko'ra bir otna bek ketgan bolalarga o'zlarini narsa ishlaysin. Yenilar bilan birga yig'ilishib tursin, o'zlari o'ylayotgan, yozayotgan yoshda bo'lsa, o'zlari ishlaylar, yenilar bilan dashtirgan mumkin. Qay bir yenilar narsadir ishlagan shuningdir bo'laklar bergan mumkin, nakleykalar yoki otna oxirida qo'yadi bo'lsa bor, ham boshqalar. Bo'lsa har yenining har kishining o'z ishi. Endi shunga ko'ra bu ochiq haligi trackerlar bizning checklistlar A4 formatida, kichkinalari A5 formatida edi. Ko'rmaganlar uchun davomida qilishadi. Big shop ideya menimcha. Ham ne uchun bu tatar tilida? Men endi butun ayberni mumkin bo'lgan ayberlarni tatarchalashtiruv, tatarcha bo'lmaganlarini nechikdir o'zimga joylashtiryapman. Bek uzoq izlagandan so'ng shunday planlarga top bo'ldimda, ammo ularning tatarcha varianti yo'q. Shunga ko'ra o'yladim-da, to'xtalib men aytam. Bu biznes ideya. Aytam o'zim ishlab qo'rayin deb, shunday ayberni ishlab qo'rarga bo'ldim. Haliga mana shunday kichkinagina tiraj bilan chiqardim. Ammo albatta planlar zo'r. Bu planerni qo'yan olib bo'lar, ani internet aşa zakaz berib bo'larmi, Qozonga kelib olirgami? Planerni dunyoning turli pishmoqlarini jibara olamiz. Siz so'rag'izgina. Bizning Instagramda o'zimizning Men bunda chatga yozdim, tat planer emi? Aha, Instagramda Tat planer mana shu yoziladi. Instagramda o'zimizning rasmiy bitimiz bor, rasmiy akkauntimiz bor. U ataladi tat planer deb. Bizning rasmiy hashtag shulay ingliz tilida yozgan tat planer degan so'z. Shunga ko'ra bizning bitga yozilgan kishilarga bizning bo'laklar da bor. Unda ma'lumotlarni qarag'iz. Tezdan biz bo'laklar o'ynatuv uyushtirashamiz. Albatta, birinchi bo'lak bu bizning shu nabor checklistlar nabori bo'lacak. Shunga ko'ra barig'izda o'zimizning bitda kutamiz. Planerni biz jibara olamiz pochta oshada, transport kompaniyalari oshada, Qozonda bo'lsa kelib olirgan mumkin, ketirib berdi mumkinligi bor. Barisi sizning uchun. Olg'izgina. Trackerlarning beylarini aytib ketayim. Butun trackerlarda 50 so'mdan. Nabor bilan olsam 5 trackerdan 5 checklistdan turgan nabor baribir 200 so'mga qoladi. Demak, siz 50 so'm o'zingizga foyda tashkil olasiz. Mana qara asosiy men bu planerlar bilan qo'llanirmi? Qo'sh sen qilib o'shoy. Mana bu bloknot simoni. Bloknot simoni o'shaymi? Aha. Bundani men o'zim yasab qaraganim, men ham kirmadim. Tuzimlik ishlayman. Bizning odatlar nig'ilsin uchun 90 kun keraklar endi. 21 kun ani narsada bo'lsa ishlay boshlar uchun kerak. 40 kun ani shu darajada tutirish uchun ham 90 kun turib ishni ishlasangiz, u sizning endi kirib qoladi. Mana bitta yo'lga o'rgangan bizni kun sayin tejribamizmi? O'tinchidir bizning singan. Nu yumasang deb. Butun ayber shozat yumasang, o'qimasam, Nu kimdir umr bo'yi kitob o'qimacha yashaydi. Balki sport aktual deb
Belki evet de bir tartışma. Yok, temaki tartma aktual değil. Вообще Elmira bek yaxşı misal. Elmira hazır dekret yalında. Hem менә шундый төрле бизнеслар уйлап чыгара. Вообще гомумән Elmira dekrettä рәхәтме? Digre. Бар. Söz gittik. Gittik işlerge dikkat durun. Aha, maşallah. Минем тагын сиңа әзерләгән бер сорау бар. Синең ирең һәм якыннарың менә бу проектка ничек карый, ярдәм итәме? Гомумән ничек катнаша? Maşallah mı? Kumaşalım onları indi zor plus. Oğlum benim zor yardımcım. Ana hazır primo turu efir bara ol benim kurşu bulmadan benim bilen benim поддержка en zor. İrem человек benim her işini meni kanatlandırıp tura, üstündürüp tura. Өзіңе файдалы екен, өзіңе қызықлы екен, өзіңнің өз түрдәгендә буса ролі бар екен бу эшнең. Эшләп кара, мин сиңа ничек булдыра алам шулай булышам дип тора инде миңа һәрвакыт. Якыннарым да минем һәр башлангычымны куәтләп торалар. Шуңа күрә бергә булганда күңеллерәк. Менә безнең язылышлар да артып китсә, бу инде гомумән рәхәт булып китер иде миңа. Ирем әйдә эшлә ди, главное ашарга пешри. Ve hatırlayayım. Меню бар, менюдан заказлап тора. Ә син үзең кулланасыңмы соң бу трек? Әлбәттә, мин башта инде үзем аны кулдан ясап куллана идем. Nima tur bulganda Ничектер эстетик бер канагатьләнү дә алам буларны тутырганнан соң башта кулдан гына ясап, гадәти ручка белән гадәти шахматлы битле кагазга гына ясап кулланып карадым. Нәтиҗәсен күргәч, теге буяп барам һәрберне, мин инде дөрес туклану, су өчен шулай билгеләп барган идем. Бик теге ахырдан нәтиҗәсен күргәчтән шундый күңелле булып китә инде. Мәсәлән, балага витамин эчерү, анда үзеңнең даруларны ничектер кабул итү, шундый әйберләр ничектер күренеп торгачтан ул миңа эстетик канатлану да бирә, булай күңелгә дә канагатлык хисләре туа. Шуннан шундый характерлы кешеләр була, аларга кирәк нәтиҗәләр ясарга, сона барырга. Менә мин нәкъ шундый кешеләр. Чөнки Минем мин Айнур шундый. электен шундый минем әнидән килгән канаттыр ул бәлки әнине күреп, әни инде һәрвакыт шундый бер отчетность алып бара иде. Авылда мәсәлән ничә литр сөт салганын көн саен иртән кереп яза иде. Аякырында не тора, шуларны язып бара. Аннан соң тагын ниндидер шундый отчетный әйберләр дип әйтикме инде, мәсәлән, шундай әйбер эшләдем, мондай әйбер эшләдем дип. Мин электән үк инде ничектер аны әнидән күреп, бәлки шулда миңа тәэсир иткәндер. Аннан соң минем һөнәрем дә төгәллекне ярата торган һөнәр. Мин кайткачтан көн саен нинди дә булса нәтиҗә ясый идем эшләгән вакытта. Хәзер инде декретта утырганда да тик кенә утырып булмый. Нәрсәдә нәтиҗә ясарга кирәк көн саен. Нәтиҗә ясарга нәрсә? Димәк, Анаргизм планнарларына кайсылары ошады? Илмирга сораулар булса, язып җөргән сынагыз, без дә аралашабыз, ләкин сез дә катнаша аласыз. Әлегә безгә матур кызлар. Шуны сорамадык, бу планерлар кемнәр өчен? Хатын-кызлар өченме? Иратларда кулланаламы белән? Рәхмәт. Сораушым, әлегә бу планерлар универсаль дип әйтик, аны бөтен кешеләр кулланалар. Иратмы, хатын-кызмы, баламы, разницасы юк, татарчасы ничек була? Аерма. Безнең тормыш кая бара? Мин дә укытучым, үзем белмәдем. Комментарийлар калдырган. Декретта аңа ярый. Планерлар универсаль иткәнчә, теләсә кем кулланалар, кем тели шул кулланалар. Әмма алга таба шундый планнар бар, хатын-кызлар өчен, әниләр өчен аерым планнар чыгару. Тематик планерлар дип әйтик инде. Мәсәлән, аш-су осталары өчен аерым планерлар чыгару. Димәк, алга таба әле безнең магнитлы планерлар чыгаруда, магнитлы чек-листлар чыгаруда планда бар. Шуңа күрә планнар зур. Ул язасың, бузасың да. Язасың маркер белән, язасың да, бузасың да. Күп тапкырлар кулланыла. Блогерлар өчен булмы планерлар? Уйлыйбыз. Юк, блогерлар өчен бик кирәк контент план. Менә син эшләсәң, мәсәлән, бик кызык итеп. Теге Безнең татар блогерларын алыр микән? Ничек уйлыйсың, Ләйлә? татар кешеләре алар дип уйлыйм. Юк, Блогер буласы килгән. Нәләр бәлки алар. Юк, мен син блогерлар. Җаным сөйми. Теге мәсәлән, иркәнең битенә керәсең дәйме? Гөлшә сөйлим мен. Анда әлен чаклы аның подписчикларым. Шәп бит инде. Турышчыка яратканнарым. Бөтен дөнья канга бата, кеше үтерә, кеше үлә. Кайдадыр этне кыйнаганнар. Хәерле иртә. Иркәнең аккаунтына каз. Хәерле иртә. Иркәли. Алса ярам. Димәк, сиңа контент план төзер. Хәерле иртә телим. Анасы хәерле Башларыбыз тәмле булсын дип язам. Вот. Киңәш бирер идем.
Bizning blogerlarga. Totar blogerlarga. Tek. Oylar ki Bizim total yıldızlar kullana başladı. buraya gitsin. Valla Tam yok. Bu bir tam yok buldu Biz de indirelim. buraya gitmedik. Bu planlarına boşqa satıp, boşqa taratып bu taratу mümkünlüğü yok. Ama bizim sizin efirni qarovchilar arasında investor bo'lib qatnashishlar bo'lsa, пожалуйста, Biz de bir investor izleybiz dostlar. Bizge boy tatarlar gerek. Kubre bolsa neydi o boy tatarlar? Bilinmegen bo'lsa. boy tatarlar, mega tatarning uyga olib qaytira kerakmi? Mening mega tatarim bor. Shunga ko'ra boy tatarlarni izlaymiz. Agar investor bo'lsa, men kun sayin erlanishini chiqarib sizga taratib o'tiraman, boshqa da tarataman. Shunga ko'ra Investorlar ongra to'g'rilar o'xshab ketadi. Amma haliga bu biz shaxsiy o'xshama chiqarilgan tiraj, shunga ko'ra uni sotmishga bo'ldirib bo'lmaydi. Deyasa aytib o'tganimcha 500 so'm. Menimcha bek yaxshi bayan. Yil bo'yina masalan uni 365 kunga bo'lsak, Shu. 10 so'mdan birozgina ortiqroq kelib chiqadi. Agar sizning tarkibda to'sigingiz kerak ekan, turmushingizni 10 so'mdan ortiq shutgina ko'proq 10 so'mdan 15 so'm maksimum deb olib, 15 so'm o'xshagingiz agarda sizga jar ekaningda turmushingizni kular uchun, demak bu proyekt sizning uchun tugul. Agarda 15 so'mingiz jar tugul ekan, mening uchun tugul, o'zingiz uchun. Demak, turmushingiz tartibda bo'lacak. Mana bir oy bo'lsa da qo'llanib qarag'iz. Yok bir onayladım ne o'zi bloknotda deb Aynen, onayladım. aynen. Rahat. Men bir bloknotim bor, ani ochib tabdirib bo'lmaydi, yopib tabdirib bo'lmaydi. Hammasi jingil shunday rahatgina. Qara Mira, amınday plannerlar boshqa xalqlarning tillarida bor. Masalan, yakut tilida. Yakut tilida tekshirmadim, rus tilida tugal aytaman bor, ammo ularning bayalari menlardan ko'pga qiymatroq. Ingliz tilida bor endi hech shaksiz. Bayalari de vardır endi. Vardır endi. İtalyan tilida da balki bor. Mana qarab turibman da Unda endi. borsangiz, unda qarab qo'ysangiz, Turkiyada bormi-ekan unda? Rasional content tushiramiz. Qarab turibman, men bizning ren bor buna, nima tarjima etilgan tatar tiline. Butun oylar bizning Biz ana bek uzoq o'yladik endi g'invar deb, mana men shaxsan o'zim de qo'llanmayman. G'invar degan so'z u umuman ko'p kishilardan men eshitgan yo'q u so'zni. Yanvar deb bizning. Shunga ko'ra ikkilandik-da, ammo bizning bitimda divan kritiklari ular tik yotmaylar. Ular endi bizga sirazu yozarlar deb o'yladim men tez orada. Shunga ko'ra Nishlab mana planner so'zisini tatarcha tugul. planner so'zi ishini tatarcha tugul. Nish bo'lsin tatarcha planner. Yo'g'on tatarchasi. Bu bit вообще bu rus so'zida tugul. Ne işin mesela bizim kompüter sözün sanatlı tercüme ettiler, yani biz onun gümrüge kompüter dep kullanırız. Ne işin mesela onda content planı bir rus sözü tugul, bizim anda internasyonel sözler bir ko'p, şuna göre ne işleri planner tatarcha bo'lgan deyish. Agar da men tatarcha so'zni ulab chiqaram ekan, uni kim kullanacak, bir kim de kullanmayacak, uni butun kishida baribir planner deb bilacak. Şuna göre kimga tercüme yasab tilib otgancha narsadir ishlagancha, yangi ayblab chiqargancha bo'lgan ayberni kullanib qarab, agar natijasi bo'lar ekan, demak yaxshi, bo'lmaydi, demak yong'ani o'ylab chiqarib boshqa kishi ishlayapmiz. Ammo meniki tatbiqlar. Sen вообще optimist deymi? Ayyo. Ana men qizlarim Xitoyda yashab bo'lgan kishi deyman, bir-ikki oy. Shuni silasiz. Sildim mana shuni. Mana anda Xitoylar qiziq ishlar, bir so'zingda kiritmaylar. İngiliz tilinden kiritmaylar bir so'zingda borsini tarjima etib boralar. Boshqa sindiralar da endi tillarin baribir Xitoycha bo'lib qolgandan so'ng. Belki bizga Ular ko'p, ularga shunday. No Turkiyada da shulay tugulmi? Ularning ayrim bir ministrlik bor deb yangi so'zlar kiritilishi taborish. Belki barda. yo'q, men Tatarlardan ko'p so'zlarim men o'zimda bilib bitira olmayman. Bir kuni muhandis degan so'zni so'radilar mendan. Qayerda o'qiganim men uni. Narsa degan so'z u muhandis. muhandis so'zini bilasizmi? Shuni 3 sekund ichida yozib yuborsangiz, men sizga bir trackerni bilan aytaman. Agar nechik durust yoziladi? Heykel deganda Anlarsa muhandis. Dostlar, ona xatir chatda shig'ashaq olsayashaq so'zni, ani tarjimasini bilsangiz, yozib jiberasiz, sizga tracker bo'laydi. injener degan Paul Xaliulin. Injenermi? Молодец. O Paul Xaliulin. Вообще shap. Paul Ayda seni mana kelasi yarım soat ichida Ostrovskiy Qozon shahari Ostrovskiy urami 21 adresi bo'yicha baklajan antikafesida kutamiz. Ham yaxshi g'adat trackeri sizga bo'lib qoladi. Ne bu serindoshdi Ozarbayjon tilida qo'llaniladi bu so'z.
Ну, молодцы, вот күрәсезме? Молодец. O bu turali o tatar sözü bu mu bitindi o? Bu Tatar Türkiye sözü Türkiye değil. Türkiye sözü bu şu an değil mi? Ну, мен бу сүзне белмидем. Кара, bu син гармонизм принципына буйсынмый беренче. Eyde şundan bak. Нигә бу? Mühendis. Mühendisin germanist. А белән түгелдер ул, беләндер ул. Син Yo, үзең aha. шулай яздың, шулай идеңме? Ну, укытучылар да ялышырга. Мин бу сүзнең язылышын да, тәрҗемәсен дә белмидем, узак эзләгәннән соң буны инженер икәнен таптым. Пау, әгәр дә син Казан кешесе түгел икән, Татпланер дигән Инстаграмга Татпланер дигән биткә яз. Эльмира белән элемтәгә керсен, име? Әйе. Шулай. Ну, нинди очракта да бу Гарәп теленнән килгән сүз капыйт. Гарәп теленнән килгән сүз дигән. Менә. бик яхшы, әмма без аны белмибез. Siz mektepte okudunuz mu? Neden okudunuz? İngiliz dilini kırdım size. Әйе. Юк. Алман теле укыдым. Alman mı? Алман теле. Alman dilinde Alman. Мен Алман. инглиз һәм рус телен укыдым. Biz Türk dilini öğrendik. No bizim söyle balalar öğrendik. Arap dilini öğrendik. Türk dilini. Bizim enişelerde de öyle Türk dilini öğreniriz dedi. Университетта без өйрәндек. Төрек телендә, гарәп телендә, әмма мөхәндис дигән сүз кызга каршы күрмәде. Bizge bunda bu nege Aynur kırdı da korab basıp duran. Bir takdim var. Siz her konak bilen эфир, ну, sizin bilen söyleşu bitkende foto işlediğiniz хороший yarar. Вот так селфи. Безнең бит аның өчен Зулия бар. Züriye kırpilsin elbette rastlığını fotoğraf çekiyor. Турасында эле безне дигән. Менә дигән Зулия бар безнең. Gördünüz mü Aynur'unu? Aynur'a da komplimentler yazınız indi yeme. O da kompliment yaratadıran kişi. Ну, кадр артында сезнең Кайда донат җибәрсәң була дигән. Бик дөрес сорау. Безгәме? Эльмирагамы? Әйдәгез безгә булсын әле. Ашысы килә. Хәзер Айнур язышаганда яме сезгә ссылканы. Әйе. Сезгә дә шеше торсын ссылка җибәрәм. Әйдә. Менә моннан җибәрсәң. Проектка дигән. Безнең Юллар аерылачак, бир кылып чыгарачаклар сезне. Акчаларны алсам. Юк, bu dürüst təqdim. Şundan da biz bugün akşa җыйсак, бик яхшы булыр. Безнең проектка чөнки biz хәзерге вакытта Артемий Битевның логотипына акча җыябыз. Логотипсыз ничего яши инде бу проект. 14 мең җыелган, ул логотип 100 мең тора. Менә күптән түгел генә кичә генә Петербургка эшләнелгән логотип 7 миллион торадыр име, ә безнеке 100 мең генә. Шуңа күрә бу бик яхшы. Ул ризалаштымы сезгә сора? Ул 100 мең бирсә, ул каршы түгел. Ул сиңа да ясап бирә. Мин бәлки исемемне үзгәртеп Артемий Лебедев булыйм әле. Минем проект өчен 100 мең күп сумма булыр иде. Ну, аны бик күп Ничә планер чыгарыр. Димәс, аны бик күп кешеләр бетермәенчә без Артемий Лебедевка менә шулай итеп акча җыйганны. Син алырсың инде. Бик танылган кеше, шуңа аның логотиплары популяр. Шуңа күрәдер. Инфоповод. Әйе, ул менә безгә логотип эшләп бирсә, димәк безнең турында бөтен кеше дә язачак. Менә шуның өчен без аңа акча җыябыз. Хәзер безнең турында бер Бүгін туры эфир үзлаштым язалар инде, кая китсеннәр. Әйдә, Эльмира, тагын сөйләп җибәр әле. Менә бу проект. Әйдә, зур пафослы темаларга күчик. Егызлар, пожалуйста, не забывайте рассказывать про антикафе, баклажан, Әйтеп кенә киттек. А еще есть в набережных Челнах, на набережных Челнах, Нижнекамский. Нижнекамске. Достар, biz hozir Baklajan antikafesida, Qozonda, lekin bu Baklajan antikafesi u meni urishigan. Butun Rossiyada bir necha kafe bor. Sho'lada bor deydilar. Qozonda necha shtuk? Түбән Камада бар. Түбән Камада. Казанда менә Островский урамында, Вишневский урамында, Чистопольский урамында. Һәм әйдәгез 12 сәгать буена безнең шундый розыгрыш түгел инде бу. Шундый тәкъдим бар. Баклажан сүзен татарчага тәрҗемә итик. Син беләсеңме баклажан сүзен татарчасын? Ул татарчасы юк, аның уймаңлаучы төрекчәдән килгән сүз ул. Баклажан? Юк, төрекчә, татарлар кулланган варианты ишеткән бар, но хәзер Менә бәлки Паул Халиуллин беләдер. Язып Паул җибәрсәгез. Халиуллин белергә мөмкин. Минем бит тагын бер безнең һәрбер кунакка әзерләгән блиц сораулар бар. Һәм без шуларга күчәбез хәзер. Син ризамы? Риза. Һәм мин аларны табам.
Алар бик кыйын түгел. Беренчесе, телевизор ма, YouTube ма? YouTube. Ни өчен? Bizning uyda televizor bor. Men ko'pmi olmasqa deb ko'rishdim uni. Erim uylanishgach erim olirga deb xaritdi. Yok ilk şey etken iken işleri etireğinden Men sonra. qarshi kelmadim, ammo bizning uyda televideniye yo'q. Televizor o'zi koробкасы Televizor бар, bor. Tutashma. Nechig endi? Tutashqa. Bizning uyda smart televideniye degan aybi. O demak bizning internetdan qaraylar, shunday. Biz internetdan YouTube'dan qaraymiz o'tmaymiz. YouTube'da bor ekan, qaraymiz yo'q ekan, bizga kerakmi yo'q bizga. Demak, Ilmira iri bilan Tatartel topshiriqlarini qaraydi. Albatta. Sizden parası dip Telefondan ochsam-da, telefondan bir knopkasini bossam, u ani сразу транслировать etadi ekranga. Ham butun kishi telemetlarini toptirini qaraydi. Kelesi sıraba ko'shamiz. Qistirmi yoki ish pishmoqmi? Pishmoq Nima uchun? iti bor chunki. Tubatayda qistirbi bormi it bilan? Kıstıbı it bilen bar albatta. Bor indi. Kıstı burger. Voy. Halal, halal. Kelesi so'rov ovulmi, shaharmi? Mana bu og'irroq so'rov. Ovul desam, men o'zim ovulda yashamayman. Shaharda yashayman, shahar desam, uni hamon ovulga tortdilar. Şun. No, ko'pincha baribir Saat 5'te turib, sıyır soğuyor. Anarsın ko'p litr sovg'anni yozib. Anlasın çıkıp gidersin. bo'lma. Şobar. Bulay tugul, bulay şaba. Ben o kızı değil mi yani? Shaharda mumkinliklar ko'proq, men hozir ovulda da noshar yashamaylar deb aytar edim. Shunga ko'ra bo'lsin endi yarar, shahar bo'lsin. Kelesi so'rov shaltiratuvmi, сообщениеmi? Mana qaysidir bir vaqtda xatli mening сообщение edi. WhatsAppdan yozaydim, erim meni iratdi. Aytdim, nega desam, bir masalani 2 soatlar bo'yi hal etasan. Shaltiratda 3 sekundda so'rashib uni hal etib bo'ladi. Bu erlarcha fikr yuritidir endi. Ani xotin qizlarcha "Assalom, xayrli erta, nishonlari, nilar ishlab yotasiz" deb degan masalaga kirib kelam. Shaltirib bu mening kunlarimni olirga mumkin. Hozir mana shaltiratib olishni ko'rib. No kunlar shunday nishiplanib operativ shitranishlarga men yozirga beraman. Buni olsuga yozim. Hani yazsam, yo сообщение, bu ne сообщение derdim de, audio сообщениялар бар hazır. Hem harf bilen yazılganda, sözler bilen. Harf bilan yozam. Chunki audioni tinglayolmayman, men butun joyda tinglayolmayman o'zim. WhatsAppda tinglab bo'lar, quloqqa keltirsang ekranda Telegramda shoymi? Bence şöyle, Instagram'da şöyle, lekin men yazsalar audio, tinglamayım da. Bani o'zing jibarasan. Yo, men abit yarı. Ayrı kategoriyalardan yaray. Kişi olmamış şunu. Yaramayı bir kişiye yaramayı. Ham bu blitzdagi so'nggi so'rov, sen Shamiyev bilan uchrashsang, anga narsa aytar eding. Babay. Uzun umr yozsin sen yerga. Ko'p ishlagansan, foydali ishlarim ko'p bo'lgan. Yarisini bilan uchrashdim hali yerga. Ne, yol kalmazsın mı? Yo'q, shunday qisqa qo'shoqlar edimda, ko'pni ko'rgan. Og'zi bitindesin derim, Shaybi bobay derim. Sakina opaning o'rni jannatda. Shulay deb tastarman. Biz bo'ldiramiz deymiz. Yo'q. Gul tugul. Shaybi og'zi, Shaybi deymi derim, men Timur og'zi derman. Blogerlarni chiqara boshladim bittaman. Biror turli поддержка ko'rsatsam kimni bitta so'rab qo'yarga. Qiyinsinmasmi? So'rovga beradi bitta. Shap. Bizda Mintimir Sharipov oluşun değil mi? Mintimir Ede boramiz, Lebedevga logotip qanaqcha suraymiz. Mintimir Sharipovich siz bizni qarasangiz. Bizni bilan Yuqori bizning belgili oilalar. Ay, Leyla u tanilgan tatar yozuvchini. Bütün oilada Shaymi bilan fotografiyasi bor. Menikigina yo'q uni. Menikida yo'q. Mening вообще tanilgan kishilardan fotolarim bekas. Bugun mana birinchi fotoni Bugun mana tushiramiz. Naverное. Bizning bundan birinchi qo'llanam. Bizning bunda birinchi taqdim keldi. Paul Xaliulindan Bodimjan. Baklajan antikafasının ismini tercüme etimiz dostlar. Bademjan degan variant borliqqa keldi. Belki taqdim etgandir antikafning yetakchiligini tatarcha antikafa oshirgan. O bugün bizde Bo'lashaq. tur efirda onun ismi Edward kelib ketdi. Bizga jırlarga vaqt berdi. Tatarcha jırlar bilen dedi. O jırlaganda so'rovni beramiz. Yok gitmeyin yurishini.
Nyanyan var falan. Qarab tura. Şundan. Tatarşan kafa aşağısı mı yok mu? Yaman proyektler. Нәрсе сен татарша буласың? Мында киргәндә әйтер, татарша сөйләшмәсәң чыгып китәсең дисеңме? Нәрсе сен татарша? Tatarşa iyisin olursun хотя бы ya. Антилар бар алга дигәне. O bit ne түгел, нәрсәле? Time cafe түгел. Әйсәң. Анда киләсең, ашыйсың, кальян тартасың. Кальян вообще шундый яратмыйм кальян. Яхшы гадәтләр yok. Кальян тартмыйм дип, һәм бер ай буе үзегезне. Мин сразу карас. Инде кальян тартмыйм. Аз ит ашамыйм. Мин сразу политика ашыгам. Ит ошама ул яхшы гадәтме? Ой, бек хат. Инде ул экологияга булыша. Бер сыерны ашатыр өчен чакы су кирәк, чакы ашамлык кирәк. Бер кешене ашатыр. Өчен шул сыерны суасында. Караңыз, без да бер идея чыкты бит. Без алсу белән имештирки инде алып баручылар булырга мөмкинбез. Безне чакыралар 60 меңгә сөйләштек бит инде. Әйе. Сезнең чарагызны алып баралар. Әйе, алсу күлеп көлә торачак. Чакырмагыз, ул кайта алмаячаклар бар. Алсу шулай, тора микрофон тотуда көлә. Әйе, Ләйлә шигырь сөйләш. Әйе. Һәм шуңа күрә шигырь. Тел ачылгач әйтә алсаң, әни. Тел ачылгач әйтә алсаң, әти дип. Күзләреңә яшьләр тыгылмас. Туган телең әле булмас. Соң минутта әйтә алсаң, әни дип. Соң минутта әйтә алсаң, әти дип. Күзләреңә яшьләр тыгылыр. Туган телең әнә шул булыр. Менә карагыз, Илмир да белә икән бу шигырьне. Әне авторына белдергәндер, Зөлфәт. Зөлфәт инде белмәй, әлбәттә. Чөнки Илмир безнең тапшыруларны карый. Безнең тапшырма карап барсагыз, Чөнки ул 5 ел әле университетта укыган бу шигырьләрне. ятлап син. Тахир абый гыйләси фаларны ятлатырга иде Миңа кайберләре. Тахир абый иштеле куйды. Беренче эшлем татфакта Тахир абыйдан. Минем менә экзаменнан дүртле татфакта тоже. Бер аннан Тахир абый Тахир абый сине карасаң, мин инде хәзер ул шигырьләрне күптән оныттым ятлаганнарын да. Юк, мин Күңелле сезгә. Мин килеп утырдым экзаменга. Әзер түгел инде, кутышкыч әзер түгел. Сорау Диде бирә, фәнсен. бу әдәбият, татар әдәбияты. Бурынгы замандагы әдәбият. Инде. Бу ни? 20 классы башы. Юк, 19. Детектив, менә шул Ди, ниндидер кызы нәрсәдерме? Әйе, менә дөрес, менә әзерлегем дә шул. Утрам югымя сорау бирә. Ансың, бир зачеткам. Мин сине бер созактан чыгарам гына. Тагын батасы чыгарам гына. Нисер язда чыгарып җибәрде мин дип. Икеле куйгандыр инде дип. Карасам, иште куйган. Чөнки син танылган. Шулай әйтте дә, апаң бишлегә бирде диде. Шуның өчен эште куйдым. Кара синең апаңа Ул журфакны. Карас, ти журфакны битергән кеше. Татфак түгелме? Юк, ти журфакны битергән кеше. Ни татфакны битергән кеше. Ибеш файт. Ой, ләблен. Шу бер, әле бергә булган журфак татфак бергә булган ул. Нәтиҗәсе бүленеше булган журфак, әнике татфак. Ти үз дәресләреннән кашып, әнинең дәресләренә йөргән. Менә мәхәббәт. Аның турында Лефирания апа бүген безгә сөйләп. Ул килеп киләчәк 12дә, әни. Шуңа күрә көтегез. Фидания Нурга янымны дип әйтәләр инде аны. Кемнәр? Укучылар. Мин шулай Илмир Каимовна дип әйтәләр иде. Инде генә хәзер Чыгасың мектептән. Мен татланыр проектын алга сөрә алсам. Юк, мен ул да сөрелсә, аны кемдер бит бар, укучылар эшләргә тиеш. Укытучылар миннән башка да бик күп эшләсеннәр. Син Дмитрий Медведев әйтмешли, бизнеска китергә булдыңмы? Мин үземә школ булырмын да, үзем өчен. Чөнки Дмитрий Анатольевич фигню не посоветует. Әгәр ул безне караса, Әгәр дә сез безне карыйсыз, татар телен өйрәнегез, яме? Сәлам. Мне очень нужна квартира. В Москве, Москва-Сити. Безгә берәр ни язмыйлар булса, комментарий бухалле. Юк, ул инде безнең комментарийларга кирип карасагыз була соңгы видеода, анда без шундый күп көләс кызлар дип язалар. Без соңгы видеода бик күп көлмәдек. Айнур специально кисте безнең көлгәннәрне. Көлү бит ул гомерне узын айта, шуңа күрә сез дә көлегез. Файдасы. Мәңге яшәшәк без әйе. Шуңа күрә ничә еллар барачак безнең татар тел шоуы. Әйе, татар телен күтәрербез бер. Менә мәсәлән, бу проект татар телен үстерүгә файда итәчәкме? Әлбәттә файда итәчәк, чөнки
Masalan, tatarcha, u bit unda so'zlari tatarcha, unda tutarılışı ko'p bo'lmasa tatar tilida, ammo qo'lga tatarcha yozgan aybini olishni o'zidan o'zi tatarcha yozasi kelatirgandir endi deb o'ylayman men o'zimcha. Men masalan otnalik planlarni o'zim yozam, har vaqt tatarcha yozarga tirisham tugul, u mening shulay kelgan endi men. Nechikdir, o'sha mening g'adatga kirgan men tatarcha yoza boshlamalarni. Shunga ko'ra tatar tili o'sishini buning shunday kichkinagina bo'lsa foydasi bo'lar ekan. Agar kishi otna kunlarim bo'lsa da tatarcha ayta boshlar ekan, bu endi zo'r pluslar deb o'ylayman. Endidir tom kitoblar chiqaruv yoqqa tugul o'zim, chunki men butun yo'ldan ketib aytdim. Yozuvchilar ayrim o'stirsinlar, kitoblar o'qitsinlar, ham boshqa. Ammo men shunday kichkinagina tatar tili kurslari o'tkazib yoqqa tugul men tilni o'rganalar. Boshqa kimnidir majburiy chaqiruv, majburiy ishlatuv, anday bilan yoqqa tugul. Mana kishi o'zi sotib olib, o'zi olganning qadrini bilib ishlab qarasin. Ularning foydasi o'zine ko'proq bo'ladi. Mana tatar tili kurslari deydigaymi? Afg'onistonda, Kabulda tatar tili kurslari. Tatar tili kurslari Nechik qaraysan? eng yaxshi o'rinchi Afg'oniston deydi. Boshqa yerda chunki tatar tili o'rganishlar qolmagandek. Shunga ko'ra o'rganib bitdi butun kishi. Endi hozir afg'onlarga da o'rgatik deb so'zimni aytdim. Men o'quvchilarim orasida afg'on bolalar bor edi. Ular tatar tilini öğrenmeler dalarga olib kerak da tugul. Şuna ko'ra men Kabulda desem. Kabulda. Kabulda tatar tili öğrenmişler. Qabul etdilar. Ko'paysin degan tilakda Xudo qabul etdi. Kim yashagan? Men bilmayman, o'qituvchisi kim degansa Rus tili o'qituvchisi. Самый раз. Logika yo'qda nima bo'yamaqaymi? Belki logika izlere keraklidir yalanlıktan. Çünkü yok. Bizga bunda ne keldi? Kommentariy. Sleva замужем degan. Kim son sleva? Sleva точно men tugul. Mana bu ne замужем? Qolganlari замужем. Так что отвалите. No, Батыр, сеңа рахмет. 10 ming qo'shiram dey. Сеңа tugul bizga. Bu qo'ysiz Батыр sizga kommentariyalarda turib o'tirmo. Dайте ссылку degan. Men ana qo'shsam bo'larsin. Para yo'q. Istab jiberaman, yemi bizga 10 ming. Olmam, men shunday yapayım. Ertan bu xatli pozitiv olgan yo'q edi ko'pdan. Ne bizim bilan aralashgan kishi gil pozitivda. Men unda tushunib tura kerak, kelishak bizim. O'tirib. Tek, tag'in narsa yeshmadik hali biz bugun. Tamam qoladi olib bo'lashaq. Shu turda chegimiz. Ayda. Endi internetdan zakaz berib, pochta osha yoki transport kompaniyasi osha jibarga bo'lsa bir, Qozondan kelib olirga mumkin. Ikki, uchinchisi u bizning turli marketlar da qatnashuvni Kim qo'y qatnashasiz? Open Space Marketda qatnashacakmisiz? Open Space Marketga men zaявка jibardim. Onu qorilar, haliga javob kelmadi. Balki bular degan ishonchdaman, chunki Yo'q, men qaraysan bitta perekup tugul bitmi? zo'r tugul seni uni ilib qo'yasan desang men bularni deb so'rab ro'lab qaymi? Sen uni kim bilan bir bo'lsa birga boshqa mumkin. Sen o'zmasang da qo'rqib turmas, butun chikdan kirib bu. Anda so'yillardan mı? Отбор o'tasan. Anda sen kimdir ishlaykan, orqalar kumushdan. Anda 20 kishida kelib turamiz, qarshi turamiz. Anik men Open Space Marketga kelaman da oy sayin bir kishilar. Ну, потому что Рекомендован. Instagram'ları matur, fotoğrafları matur. Endi o'zlarim durishib o'zim matur edi. Anda Sikimli. anda bir o'tida bir qilbat. Anda kiruv bir qilbat. Anlar sana eng yaqin orada kelasi haftaga yakshanba kuni olaversa, Qozon shaharida Tug'an avlim kompleksida planlashtiram. Halal marketga borma. Halal market qissalarında şuşu planlarını ham checklistlarni sotuvni uyushtirishapman. Siz haligi halal marketga kelib yaxshiliklar ishlay olasiz. Zakat fonduna kirish uchun o'qsha to'lash kerak 50 so'm. Ham haligi o'qsha zakat fonduna qo'shishak. Shunga ko'ra izga ishlashlarga mumkin. Shunday bo'lganda kimlar muhtoj kishilarga kiyimlar juda uyushtiriladi. Shunga ko'ra bir choraga kelib, bir ko'p foyda ishlab tektirgan mumkin. Ham albatta tadbirlarni olib, o'zingizga matur checklistlar olib, turmushingni yil oxirida kelasi yilni planlashtirish uchun meni qilsa eng yaxshi vaqt. Demak, bizning yil bitirga oy yarim vaqt qoldi. Shunga ko'ra kelasi yilni
yaxshi niyatlar bilan, yaxshi odatlar bilan boshlayib ulasag'iz, bu eng shart mumkinliklardan birisi. Tatarcha сөйләшәм су кебек. Яңа ел дигәннән трекер идеясы килде миңа. Яңа елга бит ныклап әзерләнәләр. Оливье өчен күп ингредиент алырга кирәк. Шуңа трекер ясасам. Аннарсын туйга әзерләнүчеләргә. Ага. Аннарсын роддомга әзерләнүчеләргә. Һәм әллә буларга сәяхәткә эшләр өчен. Идеялар күп, шуңа күрә эшлисе. Русча әйткәндә спрос булса, тәкъдим сорау булса, тәкъдим һәр вакыт булыр дип уйлыйм. Без инде спрос булыр дип уйлыйбыз, әйме, Ләйлә? Менимчә, әлбәттә булыр. Безнең яраткан комментаторыбыз имя, фамилия Беләм мин. яза безгә. Былтыр Казанда Кирмән янында яңа елны каршы алдык. Бер татарча җыр куймадылар. Ни өчен Эльмира әйтәле безгә? Сволочлар. Ялгылдыр бит. Казанда каршыладым. Белгән булсам килеп җырлаган булырdım беренче. Эльмира ул бик шәп җырлый. Эльмираның ашы супер хиты бар. Җырлыйсыңмы? Юкмы? Әйдә, мин җырлыйм. Алсына пактырып эшләгән инде заманда. Татарча җыр куймаганнар икән, димәк, моның белән килешәсе дә инде кайтып өйгә үзеңә куясы дип уйлыйм инде. Чөнки Кирмәндә татарча куймадылар дип бит инде яңа ел кайфын бозып булмый. Мин оптимист кеше, шуңа күрә куймаганнар икән, телефоныңнан куясың да акыртып урам буйлап барасың. Яңа ел турында җырлар бар. Бар. Шыршы, без сине Чаңны көтеп елгыя. Атаң инде Резида Тухват җырчысын хәтерлим. Айгөл Балиеваның киносында, теге кинодагы. Әйе, Яңа елда бергә булыйк, йолдызлар шулай. Аны тәнбәдә ел сайын күрсәтәләр. Менә шулай яңа ел төндә без тәнгә карыйбыз. Яңа ел рухы бармы әле, юкмы? Кибетләрдә без Әйе, мегада инде тора безнең чыршы. Без Ируанны белән барган идек, менә октябрь булды микән инде, анда укып тора иде. Октябрьдә? Инде Ахырлары булганды. акча. Без бер менә авыр ятты, өйдән чыкмыйча, шуңа күрә мегага барып тормадыгы, бөтен җирдә яңа ел рухы дип кешеләр язалар, сөйлиләр. Менә бүген без катты. Кая? Бөтен җирдә карый бит. Бар яңады, бар катты. Катты гына. Мин Ябышты. кичә Бауман урамыннан барадырым. Кырау күчте менә. Урюк ресторанына эләләр теге. Матурлар бит яңа ел. Әйтәм, ноябрьнең уртасында инде яңа ел әле яшисе. Ничек без вакытны Яңа елның кәмен читтер кими миңа калса, шундай тизләтеп, анарсын тизне үтә дә китә ул. ул тиз генә дә үтми 15 мартка хәтле. Әмнә планны бер алсаң тиз генә бетми. Бара. Менә мин шуны әйткәндә бөтенләй яңа елны яратмыйм. Иң оңгыра бәйрәм күп. Һәм 9 көн ял итәләр. Деградация. Ну, сезнең булачакмысың эфирларыгыз? 9 көндә ял итәләр буласыз, сез чыгарыгыз. Кеше ял итәләр. Без бит әзер көн сайын чыгарга. Айнурдан тора. Айнурга 17 сум түлибез. 18. Һәр программа өчен менә. Шуны 18 сум ровно. Әйтегә 18 мең түгел, 18. Минутынамы? Юк, Бер чыгарылыш. Ул бит бер чыгарышны эшләр өчен менә ул тапшыруны бер 70 карарга кирәк. Алсу көлә. Аны кисә Айнур аңлай бетә уже. Ул безгә бер заман шундый фикер әйткән, мин сезгә шундый озак карыйм. Сез үзегезгә ул хәтле озак карамыйсыз дигән. Менә Эльмирага уже заказлар килә башлады. 2 язылыш өстәлдә. Достар, Фотога төшәләрме? Yazıqsələ. Kim bizə fotoğraf düşürüşlər, kiliqsələ. Biz bit baklajan antikafasında, Ostrovskiy 21, günü boyu oturacaqmız bugün. Kuştenəşlər, təmli kuşlar alıb kiləsiniz kilsə, bunlar foto düşürür. Silin bunlar foto düşürür. Kilib ketigiz yəmi qozanda buluşlar? Şeşəklər, apesəz bu alsız şeşəklər yarata. Yox, mən şağa yaratam. Biz de etmiştik. Aysuğa gökdelerin çiçekler buket çiçek alıb giderin Aysuğa. Kalbasa bile alıb gitsinler. Dürüst indi. Yox, şeşəklərini də yaratam. Min praktik kişi. Şoka şişek bilen kalbasa. Halal. Şeşək, kalbasa. Sıraları kutluyoruz. Әйе, сұрау. Исәнмесез, қызлар, сіз Қазандан эфир аштыңызмы? Біз Қазанда, Островский урамында Баклажан антикафесында.
Bizge menda urun berdiler, büyük zor rahmet. O Eduard alanın şunday yaş yigit o ime şualık biznes işlegen. Bizim bütün kişilerde yaşlar şunday ungan bolgan bir barsın biznesleri var. Asıl seni göreyim. Allah. Qo'yim bilasan. Aha! Секреты, расследование, интриги. Menimce şunday yaşkına keliş, özünün işini üstlesin, hem şunday faydalı kişi bolasın kele. Men boyap gitsem olabilse sizin proyektga hiç şeksiz yardım etişim va'da etdim. Ey bizge boy tatarlar kerak ekan aytgan endi bugun. Şoň kerek dostlar ederiz. Ko'proq bir-birimizga yordam etdik-de, mushtirik bir-birimizni ham shundan soň o'xshab bo'lg'achdan biz endi kutirib Yıl bırak koyarız. Yo'q, ilk diktator boylarini bertmen mesele nima? Andi kishi bo'lgan yurtlar tuzganlar. Apanayevlar. Iya. Bir ko'p kishi, Ikki ikki kishi. Yo'q, mana tatar tili o'qituvchilarini bilaman. Reymen boy kişiler ko'p bo'lgan. Bo'lgan masjidlar tuzgan, madrasalar tuzgan, shapito. Ник bizni bir kimda fotoga tushirmiyor? Sen kim o? Qo'yazirga, kim yozirga? Aytasiz. Ayazam. Bizni foto tushirib olsinlar. Ikkinchi Планер уже упомянул, bildingmi? mana Mana nechta ishli biznesmen. sotsial filtrlar. Hozir ikkinchi Eğer bunu koğruşlar arasında benim ismim boyunca bilimlere ko'p bo'lgan kişiler olsa, Leyladandır. Tilagi bo'lsa Leylada yarı. Bizim sahifani o'stirir uchun deb aytdik, foyda keltiradigan kishi bo'lsa, ilmdagi shaxsimiz bilan biz o'zimizga shunday bilgishizlik deb aytasim keladi. Klas, молодцlar. Alo deylik. Biz hozir matematik fotoga tushamiz. U bizni qo'yamiz. Sizga bu ideya qanday keldi? Men shuni so'rayman. Oo! Kstати, kim onu uylab topdi? Si. Men. Молодец. Привет из Тюмени, привет, лучший город земли. Foto tushirib deb o'tirib. Знаю, bizga нужно tikka bo'lmaga hozir. Ko'chirga hozir motor etib. Может, sening telefoningga tushiramiz? Yaramda Honor bilan tushdi. O'sha iPhone XR-dan da yaxshiroq telefon yo'q haliga, shundan ko'ra. iPhone XS. XR. Ты же на Алиэкспресс за 7 тысяч заказал. Не настоящий. Ник, siz bunda kelib ruscha so'rashasiz. Zuliya Vishli. Qara oston tushira. Bizni oston tushira. O yaramaydi. Bunda işi gücümüzde yaramaydı. Qo'ras, kim bilar, что oston tushiradi. Сразу же мы endi ko'tarib tushdi. Счастье? Çok şey. Ayda kushamiz. Dostlar, Bizni birdimi bu? bizning bilan ikkinchi bo'lmaya qo'shamiz. Ilmira bilan sog'lashamiz. Biz rahmat sana Ilmira kelganing uchun. Fırsattan faydalanıp kızlar shunday efir uchun ham Aynur albatta rahmat aytasiz keladi. Zuliyaga da albatta Zuliya senga bizim rahmat foto uchun. Chunki kimdadir foto shu dunyo bilan idora etdi hozir. Shunga ko'ra Bekzor rahmat tag'in bir xat foydali ish bo'lsin, davomli ish bo'lsin, qarovchilarga da foydasi bo'lsin. Ham o'zimdan kichkinagina bo'lak azarlaysim keladi. Kimlarni olasi keladi menga yozasiz, siz bilasiz o'sha. Ham qizlarga 2 tracker bo'lak etam. Kızlar bizlerinin organizmlerinde su balansın, tertip tuturlar, hem kitap oku boyunca bizlerin tertipke getirdiler de bölüm. Çünkü kişiye gün sayın belirli bir vakit kitap oku faydalarına. Bekle halimler. Şu an Kore kızlar üzeri kararlar. Kasım uşağız. Bizim de kalığız. Kasım uşağız. Rahmat Kore sizge şunday kichkinagina bo'laklar. Birden bo'lib, birga yashik tatarlar. Allah. Zemle bulsun. Ayda biz kushamiz. Biz ikkinchi bo'lmaya qo'shamiz. Bir qo'yib tutmaymiz. Hozir просто ekran qo'shamiz. Ikkinchi qonog'imiz Botir Xaris. O bizga rap turida söyleyecek. Elmira da rap turunda söyleyecek. Elmira rap o'qitadi. Can sen onun yangi albomunu tingladın mı? Tatlıdır deb atalar. Rahmat sizga, sağ olun. Tatlanır. Bir de sin kitaplarını var. Sin kitaplarını var. Tamam. Hayır. Так. Biz qo'yib kushamiz. Пожалуйста, кушерали дома. Все, утр. Bunda bir раз bu yakka. Bunda o'tiramiz. Так, где-то. Barza selam. Tam bir tafkar ikinci bölmeye koştuk. Bunda уже ikinci kartina. Bilasizmi? Bizga bunda o't kerak. Men bunda это. Yangi konak, yangi bilme. Yangi konak, yangi bilme. Ayy. Tam bir kushashamiz bugun. Yok, все. Все, bunda qana qo'yamiz. Bunda
Asya'da utnu koyuyorum da хороший. Mesela Utnu. ne bir tutsun? Кор. Yok, жетмейін, әме сеп-серый. Так, достар, әйдеріс біздің мұнда пока алсы келіп жетті, все. Мен мында. Все болды. Отырасың О, мында шәбірек. Сен ашуың не, мен ашам де ұтчық. Мында ут юқ. Ут yok, мында ут. Тұтыңыз. Қазір кадрға батыр кірсе, сразу ут болашақ. Так. Не просто, если что. Кімдер yazayım ha? Достар, сұрақтарыңыз болса жазатырыңыз. Біз мұнда сіздің білен алашыға әзір. Төмен бірінші жазған. Төмәннән сәлем деген. Төменнен әйе, төменнен сәлем. Төмәндә хәзер сүз уңайыннан Неше сағат? татар яшьләре форумы уза. Отырып отыр. Батырдан сұраңыз, нешік ол секс скандалға ілікті, шу... Қойсыз скандал тұрмы сей жүрген? Мөнир Рахмай белән Тимур. Экраны егенше алганда, Интересно. Сәлем Батыр. Сәлем. Әйдә үзең турында үзең сөйләле. Нәрседен башларға. Сен бүгін жетір ойыршам отыр бұл. Ne? Қатыш құш. Emin de burası. Мен яқынырақ отырғаштырып жүрген. Ауыры мен бәрі. Emin burası mı? Қара, Сешләр мына кузган Батыр дейді. килде. Мына ут булачак. Карагыз әле. 1. Әзір. Так, басқа түшіре керек езі кіна олытны. Кімге? Hem ne bulay қарап бар. Мен сұқырайдым. Әйдә Нәрсә? үзең белән таныштыр. Мен ауыл егеті Сорман районы Қоташ Қоран ауылынан. Нәрсе бар? Нинди авыл? Қоташ Қоран. Сен аңатауы. Андай, ауыл біздің екі иніш арасында орнашқан. Һәм Берсе Каташ, берсе Каран. Yok, өлкәннәр әйтүе буенча катнашкан Коран дип инде ике яклап теге кушылган урында урнашканга шундай суның катнашкан урында дип инде. Шундай риваятлар әйтүләр бар дигәндә инде. Һәм бер якта типтәрләр, бер якта татарлар тора, шуңа теге катнашкан дип. Икенче. Ике қан қатнашқан дейме? Һәм өченчесе Коран дигән кеше килгәндә, шунда төпләнеп калган, шуңа шундай исем дип тә әйтәләр. Төрле вариантлар бар, кайсына ышанырга белмим. Өлкәнрәкләрдән сорарга. Вот. Әне килде бил була. Сагын. Әйе, син авыл егете, Сарман районыннан. Сарман районыннан. Сарман сандугашы синме? Сарман рэпері бит о. Кызганычка каршы инсан да гашты түгел. Бәлки яхшыга. Нәрсә үзем турында. Авылда укыдым мен 8нче класска кадәр, аннары Чаллыга күченеп киттем. Анда бик шәп лицейда укыдым мен 84нче Гали Акыш исемендәге лицей-интернат. Прям мен яратам лицейны. Шуңа позитив. Бу татар телек лицей түгел. Юк, ул шундый ук теге агымда дип әйтгәндә татар җанлы, милли җанлы лицей, анда теге теләгәнчә, булдыралганча татарча укыттылар безне. Ләкин татар төрек лицей түгел, бездә Түрк теле юк. Бездә төрекләр укытмады. Татар төрек лицейында бит төрекләр укытты дип шуңа шулай. Вот. Чаллыда укыдым, аннары инде Казанга күченеп килдем. Монда Кайда укыдым. Кай пуп земли. Нинди факультетте укыдың кайда? Мин инженер, техник, технолог, бу беренче факультет. Авиаракетный двигатели һәм энергия установки дигән бүлек иде ул. Юк, шундый Инженер. Күп очракта кайда укыган кешеләр бик сәләтле кешеләр булып чыга ахырдан. Тиге алар алар эш буенча эшләмиләр, укыган буенча эшләмиләр, ә менә тир талантлары бар алар, җырлыймалар. Алайса ракетный двигательләрен кем чыгара? Антын тапакта укыган кешеләр Сәләтсез кешеләр. Былай дип әйтергә кирәк инде, без беренче курска кергәндә 16 кеше кердек. Тәмамладык без җидәү. Миннән кала бөтен одногруппникларда профессия буенча эшләр.
Senin profession neydi? Min күптән түгел генә теге найымнан киттем дип әйтергә була инде бит. Мин ГТРК Татарстан телеканалында эшләдем. Анда радио тапшырулар алып бардым. Татарча яңалыклар алып бардым телевизордан. Бәлки кемнәр белдерде. Хәзер без алып барабыз яңалыкларны. Вот. Һәм ит белән шөгыльләнәсең син, әйеме? Айнур молодец. Бакара Эльмира планерларын тәкъдим итәйме? Үз бизнесын. Ике подписчикка артты. Менә мен караган. Миндә пара бар, мен күп миндә бар. На всякий случай, чтобы Сабы сене кем язып бирә мен чатка язып. Я мне китеп бармасыннар өчен карый хәл. Нерсе истә калдырдык. После этого эфира Чекши калыр икән. Пишемся дигәндәй. Отписка. Ит белән шөгыльләнәбез, күпчелек очракта ул опт рәвешендә бара инде. Без төрле пекарняларга, пешкомбинатларга фарш рәвешендә тәкъдим итәбез. Хәләл. Хәләл, әлбәттә хәләл, ансыз. Кемгә ит кирәк? Күп кирәк булса, языгыз, язылыгыз. Ну, гомумән без сине ит турында сөйләшергә чакырмадык. Ю, ансы да бар, не, ансы да бар. Ю, мен гык сөйләгәндә батыр турында дим, батыр мен рэпер Мисай. Месару. Ике ипостасисе бар батырның. Теге төрле мастер-класслар ниләрдә җыелганда мәсәлән бар бит инде шундый Үзне таныштыра. таныштыра, тәкъдим итү инде. Мин мәйтәм, алып баручы, ит сатам, үзенең шок типа как так типа, несостыковка инде аңламыйча калды. Ю, мен бер дустым бар, ул диджей. Һәм ул адвокат. Яның визиткасында диджей адвокат дигән. Мостан кушамат адвокат. Диджей. Адвокатлар сразу же имя под сомнение. Адвокатлар бик җитди. Или судта скретчить итә. Әйтүгә сүзем бар иде. Ки кушып җибәрә. Һәм без сине монда заманча татар музыкасы турында сөйләшергә дип чакырдык. О, Әйе, менә синең Алтан дигән төркем бар име? Нигә шулай беренче каян исеме килде? Ник ул шулай сәер языла? Һәм син бит анда бер үзең түгел, тагын бер егет бар, шулаймы? Менә шуның турында сөйләбез. Алтанның жиналышы дип әйтгәндә башы 2012 елларда без иҗат итә башладык төркем буларак. Анынчы мин бер 14 яшьтән шигырьләр язып, шулай теге мәхәббәт, теге сынсы, бәлки генә язып, биреп җибәреп, шулай торып классташка түгел. Моны хатының карыймы бу эфирне? Ул белә тарихны дигәндә. Вот. Шуннан башланган әйбер, аннары Казанга күченеп килгәч инде безне 4 егет, 4-бездә Сарман районыннан мин, Рамил Хадиуллин, Фәнис Шәхметов һәм Ринат Сөләйманов без ничектер бөтенебездән менә шул агымга тартылып кирип киттек, татарча шигырьләр язарга, теге такмаклар рәвешендә дип әйтгәндә кигә салып укырга. Безнең белән Айсулу Ганнемова дигән бер кыз шулай ук матур итеп башкарадыр, җырлыйдыр без теге Без җырлый белмибез ди, безнең куплетлар, аның өлеше припев матур итеп җырлап куя. Сидер да. Анда кызлар җырлый уже. Вот. Һәм ничектер үзебезне атарга кирәк бит инде. Ниндидер исем бирергә кирәк. Теге без һәрберебез үз исем белән булгач, анда Рамил, Батыр, Ринат, Фәнис, Айсулу озын килеп чыга. Анда ниндидер теге сочетаниедә кызыклы аббревиатуралар килеп чыгадыр инде. Но без исемебезне башладык һәм минем хәзерге тормыш иптәшем, ул безгә менә как раз шул Алтан дигән исемне тәкъдим итте дә, чиктер безгә ошады, аның мәгънәсе дәген Мәгънәсен дисең менә. Яңа атып килгән таңның беренче нурлары дип төркчәдә ничектер шулайрак Алтан. Biz kişiler şöyle Altan'ı harf bitinde okudum. Aslında Altan. Şuna göre yol kaldı. Ну, әзрәк кенә
oynarga kerek bütün Ay, harfler. namı harfi yok bütün yani. İngiliz dilinde. Yazılışı dip näsin sorab berdin de bizning ol köp wagt inglizceden turı nичек бар шулай языладыр, ләкин Instagram'dan da türlü sosyal şirketlerde olay дип җыйгач, ничектер Казан тирәсендәге Алтан поселогы килеп чыгам да, я булмаса башка ниндидер төркемнәр килеп чыга. Һәм безгә кешеләр әйтәләр иде, без сезне таба алмыйбыз дип, ничек сезне табарга дип. Менә бит инде ясым әйтәм. Бездә тулча, потому что без безнең еш керәбез инде үзебезнекенә. Кешедә чыкмый, потому что анда башка әйберләргә күбрәк. Belki Stevie banda bulgansızdır. Bilmiyorum aslında. Biz onun kadar. Sınavda işlere yine bile inanıyor da neyi? Hem şunu diyeyim Ramil bilen indi karar kılındık. Özgertirge A harfin bulaytırıp geri yakka özgertirip bin. Well, tabii. Evet. Bu çok kolay transkript Evet. şeyde. Ne var? Şrift var. Şunday harflerini oluşturup koyatırgan. Şul şrift qo'ysang oltan so'zingni o'sha aylantirib kelib chiqadi. Ham tiga ko'pincha vaqt o'zgash rebranding bo'larga tegish endi har bir yerda mana bunda da shunday yo'q o'zine ko'ra bir rebranding bo'ldi endi. Ham ism shulay kelib chiqdi. Hozir turkumda biz doimiy ravishda ijod etuvchilar men ham Ramil Hadiullin tizden reklamasyon. Tizden Qozondan Martin, kimele ismini unuttum. Martin Rasan'ның stand-up'ı bo'ladimi ne? Martin Rasan. 16 sayı. Hem Tatkul Fest gününde bulay oluşmasam ol. Shunaqa Tatkul Festga boramiz, deyman. Ermenilar ishi yo'q. Martin Rasan kelar shulay. 16'sı kishi bo'ldi. Bugun 16'sı. Bugün 16'sı. Bugün 16'sı. Bugün kelar Martin Rasan diyor. Bugün de 18'i. Yo'q, kim İli tutta Tatkul Fest hoş yani. 18'i dushanba kuni. Знаешь, 18'i Martin Rasan kelar. Hepsi bir gün. Tatkul Festga kelamın. Martin Rasan Tatkul Fest'ta kelar. Şuna göre Tatkul Fest'ta keligizde hem Altan bilan birga o'rab o'qiyashar. Qizg'anash qarshi biz Tatkul Fest'ta chiqish yasamaymiz. Siz bir promo rolikda bor. Yo'q. Yo'q? Yo'q. Sen bu tamasın kim bilen? Tatkul Fest'ta onda yangi jırlar ijod etuvchi ham yangi nishikdir sulush kiritib jiberga tirishuvchi no name'lar deb aytganda edi. Hali yangigina boshqa. Siz endi yangi. Bu Altan komandası. Bizning qort. Soqollar o'sgan. Sen barasın, tonlarga barasın sen? Men borga deb o'ylab yuring. Biletlarni bilishdik endi Alloh bersa. İlyas qandoqlar. Sotib olasizmi? Buyog'ina kirasizmi? Sotib borga deysiz. Sotib olasiz chunki. İlyas'ın bilmeseniz. Esa Kamal teatr saytidan Onda bir kishi yüz so'm boradi. endi u. Ayyo, bek qiymat tugul. Foydali bo'lar. Barmasanız da 100 so'mga jibeririz işte. Foydali bu. Ya bo'lmasa bizga jiberamiz. Вот, bu tigi Tatkul Fest'da ham Martin Rasan turda bo'lsa, bizga kirdan aylanib qo'ysak agarda tizdan Alloh buyursa bizning bir совместка deb aytilaydi ol o'rtaq ijr shig'ashaq tanilgan bir to'tar ijrchi. Annesini tegerim sen. To'xta, bu Güzel Urazova. Timhayev. Yo'q, ayda tag'in Elvin Grey. to'xta sen yaratgan ijrchilarini aytib o'tirmamda. Xotin qizmi? Ayda. Ayda bo'lay, agarda siz bilirga tirishasiz ekan David, variantlaringizni aytirga o'ylaysiz ekan, shuni anglarga kerak. Biz o'zimizga to'g'ri keladiganroq kishilar bilan chiqish yasarak. Demak, u Zarina Vildanova. Zarina Vildanova Annem bilan buldu bütün düzü. mening jir bor, yangi ayol turida bek motor, bek suykunli jir. Yo, adamın bir yoxuşdan bir klipleri var. Zarina Vildanova bilen Batır'ın bir yoxuş klibi var. Tibet'e düşürdü. Bu bitti birinci Tatarsha musical. Kirdim jiberdi. Молодец. Ayye bor, bek ushadi, Belki sizning o'rtaq jiringiz Adel Ahmedov bilan. Onun bilan da shigarga planlarda bor. Tik sonra Diye ölüşün geçirdiğim. Belki Leyla olursunuz. Leyla tavuşu yok. evet. Bizde tavuşu yok. Men rap okuram bu. Sen Altan deyip dursun.
Tamam. Әйдә, Лейла, син дә Мында бар кеше җыйган мында Алсу Хафиз, мында Батыр Харис, мында Рифма кылıyor. әйдә, син дә вариантлар әйт инде. Мен татар эстрадасын бик начар беләм шул. Эстрада түгел ди бит. Яңа Estrada авылдагы lakin Танылган кеше дисең бит син. tanılgan ya. Onu bir kökler bile. Haytit onu. Альбина Кырмыш. Хәйт таңны, хәйт бу мин бу. Так, кемне хәйт безнең хатын. Yeş boshqaruvchi. Әйдә, әйт, нигә тамашачыламыйсың? Лейна. Yok. Ana haytit mi? Yok, ana ni haytit. Неме? Yok, ana heybət qarıyor. Селина Гүмәзова. Германия Бу сәлам. әйе, Германияга сәлам. Селина Гүмәзова үҗерче, Ким соң ул? Min kızgınlaşa karşı büyük uyalam, lakin bilmeyim kim ekenini. Мин дә белмим, но уялмыйм. Без зрәкән тупаслыктан уялмыйлар икән. Вот. Ну, яра. Demek Әйдә, şıkkaş, әйдә. şıkkaş Әйдә. bilirsin. Яра. Безнең атаган 45 минут вакытыбыз бар. Мен аны сломаю кызым. Ая, кем белә, языгыз. Вариантларыңыз болса, сіз Язатырбыз, қойыңыз. Селена Гомес дип тә әйтәләр. Ул безнең яхшысымы? Татар mı diyor? Биберлар белән йөргән кызлар кирәк түгел безгә, беләсезме? Биберлар белән. Biberleri yüzüge olsun. Димәк, сезнең трекларыгыз бар, аны каян табып була? iTunes, Контакте. iTunes'ta da var, Vkontakte'da var, Instagram'da, sosyal sitelerden de bizni tabırga bula. Makura. Yazılığız. Mena yazılığız sanlar. Yazып куйдым анда Батыр Харис. iTunes'ta тыңлыйлар, сатып алалар. No, anda bir köp түгел жырлар. Безнең кирәк. No, şulay da var, satып alışlar da var. Var, Анда кыйбат түгел ишиңде ул анда iTunes'ta. Ну, бары ул ниндидер психологик ниндидер әйбер. Мен аны бушка тыңлыйлам. Нишләп мен аңа акча түләйм? Ну, bilmem. Mesela benim tüge подписка бар iTunes'ка. И ул ой сайын тüge үзеннән үзе салдырылып тора инде. Башта мен аңа шулай сәер кебек тоеладыр. Аннары уйлап карасаң, ул бит кешенең эшчәнлеге, тырышлыгы, аңа күпме вакыт сарыф ителгән, күпме иҗат көче сарыф ителгән. Шуңа күрә мен аны бик тüge куркыныч әйбер дип уйламыйм. Анда күпме инде 15 сум, анда 30 суммы. Ул бит инде шуп 30 сум киседән дә чыгып калырга мөмкин. Болай син кешегә дә рәхмәт әйтәсең. Сыйфатлы җырлар көйләр тыңлыйсың. Нәрсә дөрес. Мин китапларны сатып алырга тырышам. Мин китаплар, мин менә мәсәлән укып карадым, электрон вариантта чөтте мине прям этот бармый минем электрон вариант. Метрога керәм дә алам. Менә киноны да сатып алыр идем. Кекер булып чыга. Мен булып чыкмый. О, бу менә Рурих Казин, гафу итегез, бәлки дөрес укымыйм. Рурих Казин. Әйе, менә мин үземә дә ул сорауны язып куйган идем. Әзерләнгәндә битларны кем ясый? Шәп сорау минемчә. Битларны безнең инде теге элегелектән килгәнчә дигәндә Рамил Хадиуллин, ул төркемнең башкаручысының берсе инде. Ул гел ясыйдыр безгә битларны. Хәзердә шулай. Һәм хәзер тагын берничә дус егет бар дип әйтик инде, уже бер команда барлыкка килде. Алар да шулай мәсәлән безнең Илгиз Шәйхәзиев белән яздырылган җырга, Америка дигән җырга, анда башка егет ясап җибәрде. Америка турында сез досыз. Сөйп тыңлаган юк офыт. Так, Америка. Шунда Америка. Сиңа күчәсең килә. Юк. Каршылама. Алай түгел. Төп мәгънәсе нәрсәдә? Американы бөтен кеше мактый бит инде, бөтенесе әйбәт, шәп. Мин дә аны шулай дип уйлыйм. Анда күпчелек тормыш һәм көнкүреш яклары бәлкем яхшыдыр да, ләкин туган як ул ничектер үзенә тарта. Сорман утырмый инде, мен инде Калифорния. Сорманның үзенең бер романтикасы бар. Минем өчен Сорман ул теге бер шундый энергия ягыннан теге кайтып, рәхәтләнеп бер
көңілді көкірек тутырып сулау, көңіл белән ял итү, энергия җыю, менә шундый урын минем өчен теге. Сарманда кемдер синең хәзер? Сарманда минем NK тора. Мгм. NK тора. Еш кайтасың. Тырышканча. Ешрак кайтырга теләк бар, ләкин мөмкинлекләр бар. Бала табасың да, китә дә Казанга. Шулай. Шылтырап Шылтырап баласы өскәч шунда җибәрә җәй буена. Ага, сюда шутәләр бар. Инстаграмдан сәлам. Сәлам. Димәк, сез битларны сатып алмыйсыз, үзегез язасыз. Юк, үзебез А язабыз. сэмплларны куанасыз, нәни дисең? Кеше әзерләнеп килгән. Ничек миңа әйтмәдең сез әзерләнеп? Менә күптән түгел генә минем үземнең русча язган бер җыр бар иде. Ул интернетта алган битка язып куелган, әзерләнгән бер җыр инде. Мин аны күптән чыгарырга хыялланып йөри идем, ләкин теге интернеттан алган минуска чыгарасы килми, һәм шуңа теге дус егетләргә тәкъдим итәм. Менә әйдәгез ясап бирегез әле. Без шул бер дус егет белән инде хәзер бер 3нче вариант эшлибездер. Теге җайлырак булсын дип инде шул сэмпллардан кискәләп, ул төрле уен кораллары мәсәлән гитара, шуны төрлечә кушасың даган бер көй бар килә. Барабан өстенә куясың анда мәсәлән, клаплар өстисең анда, төрле белән җыясың да шулай конструктордан и килеп чыган инде бер көй. Или килеп чыган, но бер инде ерында ясаң. Ну, менә шулай 3нче тапкыр эшлибез инде. Onlar теге тикшереп карарга кирәк аны, мәсәлән, Shazam аркылы булса да, берәр кая дөньяда шундый сине Плагиат булмас. гений килеп чыгып, ул аның да җыры охшаш бар микән, юк микән дип. 3нче тапкырдан һаман ниндидер җыр таба ала. Сезнекенә охшаган. Менә без ясаган көйгә охшаган. Уралда ничек кызгыймы? Орчага сәлам, орча сообщениеләрен күрәбез. Монда стрелар синең карады. Укыймха, FL Studio Cubase дигән. Нәрсә дигән атабы? Cubase ул бит ниндидер программамы? FL Studio или Cubase дип сорыйлар инде. Кызганычка каршы әйтәм бит, дус егет ясаганга күрә ул бөтен битларны мин менә бу программаларда бик теге белеп бетермим. Шуңа күрә, әгәр дә сезгә чынлап та кызык икән, сез миңа Instagramда языгыз, мин дус егетнең социаль челтәрләрен җибәрәм дә, һәм анда инде бөтенләй берне сез сорый аласыз. Без теге ачык кешеләр, җавап бирә торган кешеләр, ярдәмчел кешеләр, шуңа күрә нинди генә сораулар булса да җавап бирергә тырышабыз белгәнчә. Шәп, әйбәт. Так, тагын нәрсә сез килгән иде минем. Менә син каян аласың бу илһамны? Каян килә сиңа сүзләр? Илһамия. Төрлечә була. Мәсәлән, Үзе уйландым. Безгә сөйләгән. Моны бик әз генә кеше белә. Мәсәлән, безнең бар ниләр. Бай. Ирактан башлап сөйләргә тырышам. Мәсәлән, яшәрәк чакта инде теге 14-15 яшьтә ул әлбәттә инде мәхәббәт, ниндидер теге хисләр һәр вакыт күтәренке дәрәҗәдә, шуңа күрә ул каяндыр үзеннән үзе килеп чыга шигырьләр. Мин хәтерлим, мәсәлән, шул лицейда укыганда, анда теге үзенең тулай торагы бар иде, без 5 көн укыйбыз, суббота-воскресенье анда ял көннәренә авылга кайтабыз. Һәм шунда кунганда төнне уянасың да, кырыйда минем бер кыягаз ятадыр, һәм карандаш ятадыр. Утны гына яндырмыйча, нәрсәдер күзе ачылмыйча нәрсәдер язасың да, и типа, о, гениальный бер язма. Йоклап китәсең бер тынычланып, иртән торасың, ул почеркны аңлап булмый, нәрсә яза. Шунда бер-ике сүзне табып, ничектер аннары әкрен-генә искә төшерә, теге андый язган шигырьләр дә бар инде. Син беләсеңме, теге Ленин Beatles группасыннан Imagine җырын төштә күргән икән. Мишкән бар син. Шул йөргән җырга бир икән, бу җырда җырлый икән, бу җырны име. И дусларына әйтер, син нәрсә җырлыйсың? Кайда радиода ишеткәнмен дә, шуңа җырлап бирим дип инде бу. Юк бит, бу җырны бер шәбер син аны уйлап тапкансың инде. Уйламаганда Ленин бу җырны ул үзе уйлап тапкан. Вот. Безнең аның кадәр булмады, но примерно так. Просто почерк яхшы булган булса, шәп җырлар күбрәк булыр иде. Монда нишисең инде.
ират кишилер тиги ошо язабайдым. Отыңыздар матуу. Юмны сейтесем не яш чакта жеңилрәк илишин кисин мәхәббәтләр, хасин тынычлангансың, инде бер хатының бар. Yok, tanışlandım diye dürüst değil miyim? Как бы мәхәббәт команда Сүрелмәгән. sürülmegen. Çünkü мәхәббәт çıganagı var. Күндә язасын киләме сез аңа багышлап сүзләрне? Бар мисың? Ул провокацион сорау. Әйе, мин шундый. Мин шундый журналист. Шuna beybat сорау. Ник дигәндә минем Олега язган шигырьләр бар. Ләкин аны булгана күрә, шуңа күрә тиге аны киң даирәгә чыгару кирәкмәс. Ул күңелдән кайрылып алган әйберләр. Чөнки төрле вакытлар була бит инде. Без бик узак вакыт бер-беребезне беләбез һәм тиге яхшысында да бергә уздык, начарында бергә уздык дигәндәй төрле моментлар булды. Шуңа күрә бар шигырьләр язган бар. Тагын нәрсәләр әйтмәкче идем. Син сырагында тиге үзең генә көлдең дип. Бар шундай бер рэперларда дис язу. Әйе. То есть, мәсәлән, сиңа кемдер ошамый, һәм син үзеңнең шушы ошамаган әйбереңне фикереңә шигырьдә язып бирәсең, манчистер тигәне шәлпәрәмә китерәсең. Һәм безнең иҗатның беренче өлешендә башлангыч дәверендә дигәндә андый момент булды. Без ике дис язып чыгардык без. Үз вакытында бик популяр иде ВКонтакте шикләрендә Татрэп дигән төркем. Хәзер инде ул бит ничектер сүрелебрәк бетте. Ул вакытта анда теге җыр чыгара берәрсе һәм анда китә инде. Син дөресәмәс, тегеләй белән дә әйдә үзгәрт ник язасың син менә. Янда шәп. Хәзер дә бар икән. Кемдер шәп ди, кемдер начар ди, инде шундый инде. Жанлы әңгәмә китәдер. Һәм шунда бер башкаручы бик теге күңелгә тия торган җырлар чыгара башлады инде. Һәм ул ничектер русча әйткәндә срезонировало. Прям бик шундый резкий негатив тудырды ул бездә. Прям нәрсәдер әйтәсе килә шуны. Тотып җилтерәтеп шул егетне нәрсәдер әйтәсе килгән. Ну ул каядыр, без каядыр инде әйме. Һәм җиттерергә үзеңнең уйларыңны. Без шунда инде Рамил белән минем хәтердә ул төркемдә инде җыр чыга икән. Күпмедер вакыт узганнан соң 1-2 сәгать без Рамил белән шалтырап чыгабыз да, син күрдеңме, тыңдамы? Тыңдам. Ну чё, как, ничек уйлыйсың, тегесен монсанда. Һәм шул шалтырап чыкканда без икебез дә типа бу безгә ошамый. Мондай бер кирәк түгел. Иде бер нәрсә эшләп тигәле. Что бу җырны ничектер анда алып ташласыннар, онсыннар, югалтсыннар өчен кирәкми анда җыр. Ул анда шундай теге начар әйбер дип әйтә алмыйм, белмим. Менә ул вакытта безгә ничектер күңелгә бәреп кергән инде ул. Ул анда теге кызларны, әниләрне анда ничектер кимсетеп, теге шулай русча әйтәм инде, на святое посягнул. Теге шундай күңелгә тия торган сүзләр белән нәрсәдер язды ул анда. Һәм бөтенләй теге эшләнгән җыры да бик сыйфатсыз иде. Шуңа күрә без уйладык манчарга. Һәм безнең алай әле бер кашанда эшләгән юк иде. Аңа кадәр һәм оннан соң да безнең әле алай тиз эшләгән юк иде. Без 2 атна эчендә 2 җыр чыгардык. Бер атна эчендә бер җырны яздык та чыгардык. Икенче атнада аның ул безгә җавап кайтарды. Һәм без аның кайтарган җавабына тагын бер тапкыр манчыдык. Димәк, дисне язырга җиңелрәк. Юк. Дисне язырга җиңелрәк түгел. Анда бик теге төпченергә кирәк һәм һәрбер теге сүзгә нигә бәйләнергә дигәндә. О, дис дигәннән син батлда катнашырсың. Гомумән татар рэперлар арасында батл уздырырга кирәк. Ул булды. Шуннан? Булды бер тапкыр. Бер тапкыр булды. Мин катнашмам, мин анда күбрәк оештыручы форматында идем. Рамил белән катнашты. Кем җиңде? Рамил җиңде. Рамил финалда җиңелде. Анда бер шулай ук егет Yellow Side дигән шундый бер. Татар рэпер инде, Yellow Side. Ну, конечно, Yellow Side еще сразу татар рэпер. Yellow Side ул нәрсә? Сары як? Сары як. Якты яктан шундый матур. Монда сорау килде. Сен биттеме илһам чыган аклары? Мин дә Һәм әйтеп сорау. бирим инде. Һәм шушы дисны язганда
Biz Ramil bilen görüşäbез, nime aýdam biläsmi närsege? Mene ikinci disk şäp çykdy aýdam. Ul tüge menin kilşäsmi menin kuplet şäp diýdi. Kilşän diýdim. Aýdam biläsmi nige şäp çykdy? Nige diýdim, aýdam men prosto ul kupletni Bedrevde ýazdym. Bedrevde ham kilek stać. Tüge şunun kadar tüge çağıştırılar ki tory kelgen bir orunda göremsiň Bedrevke kirib bilen mena şuşu tüge dis ýaza turgan kişinin ijady tengel kilip bütün yazgan ýollar özünden özü. Әмин siz kilgerine. Haber kişiler ilham kileyalarının terenkler peyik vaktindeyim. Nigedir nekler indi avurdaklar, kese oğaş bulsa. Kumsinçe şolay ulaşan göre köp bile şunu sebepli kişiler üzerine problemi tapıp, uylap tapıp yaşay başlıyorlar. Senin andi galiba yok mu? Andi mecburiyetler de var. Kilişem, dürüs, türlü kişinin türlü şekilde. Mesela benim için mine ol şiir ýazu, nedir jırlar ijat etүү. Eger de ol kommersiýaga beýle bolmasaydı, ol köňülni boşatu şigana. Onda sena rahatmy, sena noşarmy, nedir gıtırşy momentlarmy ýa bolmasa sen tege eýforiýaly keliş, o şu ýapdy birismi, niçkine bolmasa ol mine emosiýany buluşu şigana. Bar menim meselen şiirler, keyif çıkan wagtda yazılan şiirler de bar menim şatlykly eýforiýa wagtynda yazılan şiirler de. Kimden iştir bilmeyim, meňa meselen aýdam şu buluşuny emosiýalaryny çygaru şigana başlaýan, köňül boşatu. Hem nerse aýtgam, meňa meselen goýdadyr tynyş bir urunda nedir belki ýobagrak prostranствоda şu bütün fikirlerini toplap, jynap ýazy köpke golaýarakdyr belki. Haça mesela student çağında avtobusda barganda da naushnik ýasyň, olayda ýazylan ýyllar bar. Türlü şeýler. Albom kaçan şygaýyn? Әмин kitap kaçan şaýar? Kitap şygyra bilemisiňmi? Albom şygyra şyga diýip bilmem ýani. Kitaplyk ali yaşamaganmızdır biz onun kadar. Anda şunu kişilerini bu kitap şiirde kitap bastıralar bilmiyorum. Yok dedi yasagaç onu sağlı bulur diye. Sen perfeksionist eken değil mi? Yok. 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 Perfeksionist yok. Nik degende çünkü men bilen mesela olayım. Mene ol perfeksionist. Men özüm bilen onu çağıştıram da men perfeksionist. O belki o perfeksionist o pedant da. Yok. Perfeksionist. Ol mene motorlukny yarata şoýtdygy tügörlükni yarata onun nişdir tertip nedir şunday. Oliye bizni korum eken. Oliye. Koran çıkıyor. Dähatlenip çile butra ire. Şimdi приятно ya. Әйдә бу сорауда бирик. Шулай ук Рюрих Казин Bizning rubrika, яңа rubrika. Нам пишут, bizga yazalar. Рюрих Казин бәлки ул Алтанның бер нидер, нәрсәле? Фанаты. Миңа 21 дигән. Ләкин миңа иске җырлар күбрәк ошый, аларда моң бар, атмосфералары үзенә бер төрле. Хәзерге җырлар как будто на заводе штампуется. Җырлар күп, ләкин яхшы көйле җырлар бик әз. Ник шулай? Һәм җырлап җырларбыз. Zinhar için kırma taşlarıma. Vay matış. Ele bu atırcılar bana işinden de. Ni işin şulay? Nik şulay mı? No, hazır zamanası başka birinciden. Hazır gumuman türlü janrlarda türlü җырлар bik күп. Эле бит ул хәтле җырлар булмаган. Onsı da şulay. Onları min zamanısı başka diyen eybirini anlatıp kitlesim kile. Hazır dünyanın ağaşı tiz. Informasiya tiz. Şuna göre jırlarının barlıkka kilu hem onun jırının gümürü diye beytelerinde evet. O kıskara. Hem şundan da tigi in şep, in məğnəli jırlarına qoytup anlatınlarga bula. Şükür özüne nedir bir rahatlık olarga bula degende. Bir 20 yıldan soň biz birge yapçıla, yaptıkçıla, bu. Yo,
Ну, шундай шамчы. А менә Ул теге бер эш атнадан битәр. Астагфирулла дигән. Алхамдулилlah. Сез ремикслар ясамыйсызмы? Юк. Ни өчен? Безнең стиль түгел. Без Мәсәлән, Шакур бар иде шундый рэпер. Хәтерлисеңме син аны? Хәзер Далил, элек Шакур иде. Алар Илһам Шакиров белән бер җыр җырлаганнар. Илһам Шакиров теге искрәк өлешен җырлады, ә Шакур Алмаз бугай. Менә шундый җыр язасыгыз килмиме? Olmaz. Да. Olmaz mı? Vay sulu. Bu Батырхан. Безнең менә син бу сорауга да һәм алдан сораганың альбом дип монда ниткәндә бит. Безнең теләк бар иде альбом чыгарга. Ләкин аның җырлары да язылды. Affedersin. Тик. Әни бит мөһим. Yani üçüncü konak ani. Вот, альбом чыгарга һәм аның күпмедер өлешендәге материалы әзерләнеп тә биткән иде, ләкин бөтенесен теге бер юлы чыгарып булмый. Шуңа күрә без уйладык та ул альбомны кисәкләп чыгарга уйладык. Теге бик кыска гына вакыт эчендә беренче җырны, аннары күпмедер вакыттан соң тагын беренче җырны шулай итеп теге материалны яткызып калдырмаска бүлешергә Бу дигән. EP дигән шулмы инде? Юк. EP ул гомумән башка әйбер, ул теге шулай бик тиз арада эшләнгән әйбер. Дигәндә бер айда язылган әйбер. Ул гомумән яңа әйбер иде. Һәм әйләнеп кайтып менә шул сорауга теге Далиндыкы кебек һәм Илһам Шакировның кебек эшлисе киләме юкмы дигән. Менә андый формат миңа үземә шәхсән ошый. Рамил да аны хуплый, дус егет инде менә без белән хәзерге вакытта бергә эшләгән егет. Ул нәрсә ди, безнең менә альбомда бар, шуңа охшаш тематикада ничек татарча әйтергә соң, засэмплированный дип аталган, то есть җыр оригиналның бер өлешен кисәсең һәм шуны ничектер киен әзрәк үзгәртеп, тавышларны әзрәк үзгәртеп, яңа современный шундый теге яшьләрчә форматка китереп ясала торган җыр. Ул бар, тигәл ул чыкмаган. Кайчан чыгасын дөресен әйткәндә белмим, но андый формат миңа үземә шәхсән ошый. Һәм күп булыр дип уйлыйм андый җырларны, ләкин берничә чыгарга тиеш була булса. Ул бит әле теге иске җырларны хәзер ничектер популярлаштыру һәм бүгенге яшьләр анда тыңласын өчен бер этәргеш бирә. Менә теге ул яктан Элвин Грейны эшчәнлеге мин нәрсәсе белән хуплыйм. Менә ул элеккеге җырларга ниндидер яңа бер сулыш өстәү. Ул беренчедән бик авыр эш. Чөнки әгәр дә син начар әйбер эшләсәң, начар продукт җитештерсәң, сиңа бик күп негатив килеп җитәчәк. Син җырны буздың диячәкләр. Гомумән, ничек тә аны ясасаң, бик сыйфатлы ясасаң да, син бу җырны буздың, син аны җырлама, ул синеке түгел дип әйтүчеләр бар. Булырдыр, бәлкем булырдыр. Юк дип әйтмим. Ләкин бар теге прям откровенно теге дөресен генә әйткәндә теге начар әйбер эшләүчеләр, бар, начар әйбер дип эшләде дип әйтүчеләр бар, ләкин ул чынлыкта әйбәт продуктлар да бар. Менә шуңа күрә әйтәм бит, Элвин Грейның ул яктан эшчәнлеген, җырларны яңарта белүе һәм шулай тәкъдим итә белүе бик хуп. Уфтанымадан башка тагын нәрсә җырлады? Анда бар, бер-ике җыры точно бар. Ә син үзең менә хәзерге вакытта иҗат иткән татар рэперларын танысыңмы? Алтыннан кала. Менә шул Дали. Ул һаман иҗат итә. Күптән түгел ул беренче җырны рәттән чыгарды. Аны Кейру, культурный Рөстәм. Ул ничектер теге мин кемнәрне тыңлыйм? Миңа үземә кешелек ягыннан, кеше буларак якын булган кешеләрне инде күпчелеге очракта. Һәм менә ул егетләр аларга лайк, шуңа күрә. Төмәндә Сепер татар телендә бер егет татар шарап ясый. Ишеткән бармы син? Сен җибәрме карарсың? Прям сеперчә. Стелит. Сеперчә. Мин Тольяттида яшәгәндә
Bilmem nechінші yıl болғанdır, 2000'de әллә нешенче. İttifakның яңа альбомы шыққан. Һәм мин аны Oscar Records'тан почта аша заказ беріп Тольяттиға кайтардым. Менә мин дә татар рэперларга Тагын Башкортстанда бар берничә рэп башкаручы егетләр, алар да шулай сыйфатлы әйберләр эшлиләр. РНР мәсәлән, татар телендә түгел, башкорт телендә. Башкорт телендә, ләкин башкорт теле белән татар теле бит инде охшаш. Шуңа күрә аларны аңларга була. Син безнең 4нче чыгарылыш карадыңмы? Менә без анда ул мәсьәләне күтәрәбез. Беләм, һәм сезнең үз фикерегез, минем уйлавымча теге без ерак кешеләр түгел бер-беребездән, без якын кешеләр. Сез юк, комментарийларда төрлесе бар. Шул менә тыңлыйм, алар миңа ошый, һәм мин бик шат, теге без берәү икәү генә түгел, сыйфатлы эшләүчеләр бер дистә җыелыр дип уйлыйм. Шәп, ул уже концерт оештырган. Америкага китеп концерт оештырган. Әгәр дә андый мөмкинлек булса, мин барыр идем. Ата үзгәреш җиле йөри. Мин барыр идем, чыннан. Чит илләрне тыңлыйсыңмы? Чит илләрдән. Бүтән кеше әминемне белә инде, мин тыңлыйм. Ниндер теге конкретика әйтә алмыйм. Яңа бун алар дип җырлар. Исемнәрен юк, хәтерләмим. Исемдәмисең. Мин әйтәм бит. Минем у яктан мин меломан һәм мин күп төрле җырларны тыңларга мөмкин. Кайберакта исемнәрен дә белмим, кем башкарганын да белмим. Миңа теге көй анда тәкъдим итү рәвеше шуй һәм шуңа гына тыңлыйм. Исемләп теге нидер сойлап алып, мин анда бар Lil Wayne гына тыңлыйм дип язып шуны гына тыңлап утыра торган кеше түгел. Моргенштерн рэперме? Ул шоумен. Беренче чиратта ул шоумен. Һәм ул бәлкем шоумен-бизнесмендер. Чөнки ул хәзерге вакытта минемчә тәкъдим итә, халык нәрсә тели, шуны тәкъдим итә торган. Мәктәп укучылары нәрсә тели? Алар теге чит илгә карап нәрсәне тыңлыйлар, ул шуны иҗат итә. Аларга нәрсә кызык, нинди артистлар кызык, мәсәлән, ул шулар белән бергә уртак ниндер әйбер иҗат итә. Һәм ул аңа акча китерә. Әлбәттә, шуңа әйтәм, шоумен һәм бизнесмен. Безгә музыка акча китерми. Без беренче чиратта күңел өчен эшлибез, икенче чиратта ничек дип әйтим, әгәр дә теге туктатмыйча һәр вакыт иҗат итсәң, кайчанда булса, теге есть вероятность, что выстрелит, кешегә шап китәргә. Менә выстрелит дигәннән. Нурминский выстрелил. Ни өчен? Һәм ни өчен алтан алай атмый бармы выстрелил? Алтанның киләчәге әле зур дип өметләнәм мин, Алла боерса. Ничек кенә булмасын, без теге барыбер үзебезгә яраткан әйберне эшләгәч, без аңа зур өметләр баглыйбыз. Альбертка килгәндә Нурминскийга, теге Нурминский дигәч, ул бер образ барлыкка килә. Менә ул бик дөрес эшләде, шул образны барлыкка китерде беренче чиратта. Теге урамдагы малайлар ниндидер шундый бер поколение дип әйтгәндә, алар бөтенесе бу Альберт язган һәм Альберт иҗат иткән җырларны аңлыйлар, үзләренә якын хис итәләр. Аларына да түгел, Альбертның җырларын тыңлаганда мин дә үземне күрәм ул җырларда. Ул да шалдан. Өлешкән. Юк, ул Норма дигән Балташ ягында, Норма дигән авылдан. Шуңа күрә аның бер образ барлыкка килде, һәм ул шушы образ белән аның берничә җыры татарча чыкты. Һәм татарча чыккан вакытта ук инде аны яшьләр тыңлыйлар иде. Татар телен белмәгән яшьләр тыңлыйлар. Онсы да шулай. Һәм аннары русча җырлар яза башлады ул, һәм шу рус җырлары инде аның
ничектер бик зур үсеш бердиләр. Мин нидә БТРКда эшләгәндә һәм шушы дус егетләр белән инде төрле очрашулар оештырганда без Альбертны да чакырган идек һәм аның белән интервью оештырганда инде мин аннан теге кызыксынып һәм иҗат итү, концертлар бирә башлаган вакыт иде, аның Татарстан буенча әле. Мен әйтәм, ничек син бит, мен әйтәм, ничек тыңлар син? Син бит 2 сәгатьлек вакытны, сәгать ярымлык вакытны нәрсә беләндер тутырырга кирәк, мен әйтәм. Ул Татарстанда түгел, инде Татарстаннан чыга башлагач. Мен әйтәм, ничек нәрсә эшлисең син? Ну, менә нәрсә эшлим? Мин беләм, миндә анда, мәсәлән, 10 җыр бар димме? Мин белмәм түгел, ничә җыр бар икән. 10 җыр бар мәсәлән димме. Мин башта җырлыйм инде русчалар. Җырлыйм. Аннары әйтәм инде, менә сез беләсезме мин каян? Юк, анда я беләбез диләр димме. Мин менә шуннан мин Татарстаннан, мин татар малае, мин татарча сөйләшәм, мин анда татарча аралашам. Минем бар русча җырлардан кала, аны татар җырларда. Әйдәгез хәзер мин сезгә аларны җырлап үтәм, тыңлап карагыз, татарча ничек була ул рэп дип. Һәм шулай итеп татарча җырларында башкарып ташлыйдыр инде. Кемгәдер ошый, кемгәдер ошамый, кемдер анда Аңламый бүтән нәрсә. Как на дебил смотрит. Теге аңламыйча инде, ничек алай була ала дип. Ләкин менә аның белән аралашканда шундый сүз әйткәнне истә калган инде. Хәзер аның заты альбом чыкты, һәм ул Рус телендә. рус телендә. Кем бу үч калды мен? Ул Нурминскийдә. Җәмәгать безнең әйтер сүзебез калды бит. Без кайда хәзер? Biz Baklajan kafasında, anti kafasında. Min enini koşmalarga gittim çünkü o ana davalmadı. Şoňa sizge de kıskaça anlatıp gittim. Astrovskiy uramında, mine Baumana, mine manda, Astrovskiy manda bulaq urama, mine manda koyadır 21-nji yurtda urnaşkan Baklajan anti kafası. Һәм шулай ук ул Вишневский урамында да бар, Чистай урамында да бар, Түбән Кама шәһәрендә бар, Hem Şallı'da da var. Шаллыда да бар, тиздән Уфа һәм Түбән Новгородта да ачылачак дип әйтәләр безгә. Монда килегез, монда бик шәп, бик уңайлы һәм бик тәмле чәйме менә Батыр үзе белән чәй дә алып килгән иде. Anti kafana, Суны битте инде ул. salkın şey şu утра bizning yaş рэперimiz Salavatны искә төшермичә. Мин баклажанны нәрсә дип аңлатам менә бу Островскийда урнашкан. Дем сәләт бармы? Сәләттән ерак түгел мәкән. Изләп табыз инде. Мин сәләт, Бүген без баклажанның татарчасын эзлибез. Баклажан сүзе татарча Мин ничек? сездән сорамакчы. Баклажан ничек ул татарча? Менә biz şoňa Баклажан. bizне карашлар. Монда безгә язганнар иде, ничек әле? Бадымҗан. Бадымҗан дип. Бадымҗан. Мин 2 рэперны гына беләм ди. Тимергали һәм МС Шлюх. Без дә аны беләбез. Мин Eminem'ni беләм. Эминемне беләм. Мин Эминемне беләм, Эминемне беләм. Эминемне беләм, һәм Әтиемне беләм. Безнең бик яхшы рэпер. Әтиеңме? Әти яхшы рэпер. О сөйләшкәндә аңлашылмый. Ул скриптонist. Безнең хәзер Әти шундый проектларны бик ярата. Клипларда төшерергә ярата әти. Рэп кыракштас рэпта укый ала. Ул шундый алдынгы әйберләрне бик ярата. Гелезен күп. Мин әти яшамый. безнең һәрбер кунакка әзерләгән блиц сораулар бар. Һәм хәзер без аны Батырга бирәчәкбез. Беренче сорау: телевизормы, ютубмы? YouTube миндә ни юк, телевизор юк, гомумән өйдә. Без ничектер карамыйбыз, гадәт юк андый. Мин шул теге 8нче класска кадәр авылда турдым бит инде, авылда укыдым. Аннары менә 9-11дә без анда Шаллыга киткәч мин гомумән телевизор караган булмады. Мин телевизорның нәрсә икәнен гомумән уныттым. Әгәр дә минем ничек тә анда теге тормыш шулай килеп чыгып, өйдә телевизор пәйда була икән, аңа беркетелгән булачак интернет, мин барбер телефон аркылы үземә кирәкле әйберләрне генә караячакмын. Безнең Эльмира да шулай әйткән иде. Икенче сорау: кыстыбыймы, өчпочмакмы? Әйтсен дә рәң. Нәрсә сөйләп кирәк? Ну, кыстыбы юқарак. Аңа ике ашыга ярый, или даже бишне. Биш кыстыбы, или бер шыга.
Oo. Bu şumakta it var. İngilizce bilen yazışmalarımız için cevaplarını halda cibermedim o zaman. Yok. Onda şöyle Şöyle söylüyorum. anda it var diye şuşmakın sayılır. Tübeteyde itli kıstığı var. Gelir. Tübetey diye şey gösterdi. Tübeteyde halle kısta burger var. Келесі сұрау ауыл ма шаһар ма? Еш жақта шәһәр, үлкен өйге шалды. Şöyle. Ауылға көшешексің. Sormanlar mı? Sormanға mı bilmem. Kaliforniya. Тыныш яқлар меңа Ну, сен Куюкиде яшайсың. Анда бұл Yok. жоқ міне. Мұнда Ha, шәһәрдә шаһарда. yok. İnce Kuyuki'nde. Kuyuki'de oyunlarını yaşıyor. Куюкленди. Куюкиленде. Иә, реалайса сен қартайғаш, ұлғайғаш ауылға. Anda bir sıyır sonra. Yok niye soralım. Yok. Yazışkanlar var. Yok men sır sağ bilen. Minde. Ne yaşıyor? Sen min de digeş min eytes kile. Oysa bizge kilip sohbet No, bilmiyorum niye sıyır, niye anda. Ne şu Kuyan sтереотип. tuğun. Koyan. Kuyanға sıyır. Sen üstüne başında ben senin bana ayıttı. Evet diye üstünde motor koyan indi. Şapka indi. Şapka üstüne üstelik ne diyecek. Sen suya dalma yaşasın koyanın nasıl? Jerki. Ну ладно. Ne var? Uş dedi koyan. Top top gidiyor motoruna. Шәп. Келесі сұрау. Bunda Yok, da blitz var. Anası soruyor. Anda da blitz var. Шалтырату ма, сообщение ма? Шолтырату. Шолтырату мен бик көп сөйлешемін. Телефоннан теге достар да қойрақта күлелер. Сенің үйорты фотографияларда сен телефон білен deyip. Қойдыр кімгедір шолтыратам. Әгі story сатшыргенде егерлер сенгі telefondan ses yaşın var Ит aslında. сатау, ит сатау. Бәлкім нәрселер сату білемін, бәлкім нәрселер білмеймін. Мен міне телефонда менің тарифта шулай теге ялғанған анда 1000 минутның соңында ол бітерге де мүмкін бек ойна. Кімдер шолтырады. Қазір де шалтыратады. Һәм соңғы сұрау, сен Шәймиев белән очрашсаң, аңа нәрсә әйтер идең? Сіз дүт кебек штырды. Әлбәттә. Но безнең Безнеке бар. ol anda Putin'in turunda безнеке величий. Безнеке бар, әйе. Қара, мен былай ойланған едім ондай сұрау турында. Нәйдә Шәймиев ул? белән очрашсам, нәрсә дип сорар идемме? Әйе. Нәрсә әйтер идең? Нәрсә әйтер идем? Ну, білмеймін, мәсәлән, миңа әнкей кішкенеден нәрсә дип өстерді, шүкір итәргә кирәк дип. Мен бірінші ничкенә булмасын, рәхмәт дип әйтер идем. Анда күпме эшләнгән, күпме өлеш кертелгән, безнең татар халкына да, Татарстанга да ниндер үсеш бирүдә. Мин шулай дип күз алдына китерәм инде, мин шулай дип уйлыйм. Было стало айырмасы зур дип уйлыйм. Һәм беренче чиратта рәхмәт әйтер идем, икенче чиратта сорар идем бәлки үзем аннан. Менә нинди эшләргә планлаштырган булгансыз да, һәм нәрсәләр килеп чыкмады. Һәм һәр кеше бит инде без Шәйми бабайны мен акыллы кеше дип шүтлим инде аны. Шуңа күрә акыллы кешеләр алар бит инде анализ ясый һәр вакыт. Эшләнгән эшкә һәм килеп чыкмаса шулай ук анализ ясыйлар. Мен аны сорадым, мәсәлән, нинди эшләр эшләнергә тиеш булган, мәсәлән, аның үз аллавында. Ләкин эшләнмәгән һәм ни өчен эшләнмәгән һәм нәрсә эшләргә кирәк, аларны булдыру өчен. Bir sıra. Бик Bu cevabını min de orada kaldırayım öyle. Ну, прикольно жол, кызык фикерләр әйтә, сен аны язып куясың, истә тотасың, бәлкем берәр кызыклы урында кирәкле кешегә әйтеп җибәрәсең һәм Bu эшләнәчәктә. һәм эшләнәчәктә. Татарча урындык ничек була дип яза безгә Рюрих Казин. Ну башта блицин sıra okuyayım mı? Блиц. Урындык. Урындык. Урындык татарча бит. Lamborghini'mi, araba белән атмы? Lamborghini. Конечно. Әлбәттә. Но, авылда булса, арба белән ат. Lamborghini anda gerek yok Lamborghini. Lamborghini төбе тиешек. Атның буксасы тиешек. Алай дисәң, минем арбада йөргән бар. Мәсәлән, ол малай дип әйтәм, арбада йөргән бар.
басып та отырып та отны тиги жиккен де бар. Эме де лекин отка отланып, отның үзүнө жүргөн жок бир топурда. От үстүнө атланып. Кийген бар Келип чыкмады. Ne? Менин хыял Менин ауылда түгел. эгер де биреріңіздің мүмкіндік бар екен, Понял, отырып жүргенім бар. Пониға отырсаң аяқларың мен жерге биеге отырып берген бар, атқа отырып берген. Бұлғарға барып ерсаң бар. Бұлғарда Қарлайды да бар. қарлайды ма? Иә. Міне сен көп мүмкіншілік. Біз қарлайды ердік. Тағын бар Yok мысы? ben hatırlamıyorum. Babayının da arabası var. Ben hatırlamıyorum da oldu otta bir gün. Hatırlamıyorum. Bir orbağa Iya. Belki Ну, отқа ері ол бит непрактично. Сен от білән қайда барасың? Yok ne sıyırını kütüde болғанда ерген. Ансы ерейін. Ол бит бигерәген теге авыл егетіне атны арбаға отырып басып бару деген иде. Біз минем авылда бар үзебезнең төп йорт һәм бар әнинең әнисенең әбинең инде әни ягыннан шулай ук йорт бар иде. Анда bütün опалар, bütün туганнар, анда ике туганнарында кемнәренә кайтты инде. Bütün кунаклар шунда кайтадыр. Һәм кайтадыр минем ике туган апаларым әни ягыннан бүтүнесе кызлар бер мин генә малай. Һәм анда теге кызлар мин аларны күләдер инде, издеваться итә. Алар мине күләдер, мин аларны тоже. Анда безнең авылда бер егет бар иде. Ул атка арбага җигеп инде безнең турдан узганда bir opağa күз кысып йөридер һәм теге var aynı kültürler biz başlıyoruz jotaya da güledir yine şöyle birden Lamborghini bir kimde de yok. От біздің ауылдағы Ғабдрахим 30 имәни әл-Бұлғарida da var. Mene, gördünüz mü? 30 imәни turunda biz келесі қонақ mesleşiriz. Yok ne? Лучше меня вот именно durumda söylemezken. Bizim kiyesi tutulu iftirinin tınlar sayında, değil mi? Evet. Otuğa şeyler mi? İyi. Aha. Bizim altımız var değil. Çıp қалайық, ол ұмытуға бит андай. Сраус, Регистан, это там отрыв. Şaşkın çesin diye misin? Ay yigitler. Boğazını özgürtüp tıra kirebilirsin. Sen şöyle çok olan sayın. Anda şıpşıklar çalıyor. Ben kurmuyorum şıpşıklar. Var maksud kimse. Selfie. Tak, bizim versiyon. Aha. O, biz yok tabii bunda. Ben prям şimdi. То, что biz kıyaş kalk tabağı. О, да, неге... Ne var? Terezi. Yok. Ne var? Ya lan. Tek, ders gitti gene tam bölüşüm var. Armadığız mı? Margnoli dediler, Margnoli. Biz armadık yok. 52 saat mı uzdı, ben böyle tamam. Şey gerek. Şey yasak. Şey gerek. Ben optiradım siz şeyler, bunda prenikler bilen aşağı şahitlerimi durmadım. Şu an fresh gibi oldu ya. Şuna göre min prenikler alıp kırdı. O ya adam otura aşağıya. Şey правда üzmek ne? На всякий случай. Ne kiptok var? Ne şeyim var? Benim əzirlərim. Biz bunda 12 saat tıraş yapmış. Mesela kızık mı kim uyup tapman ne bu tuliklerini? Sizin de Siz de min çok. Siz sorarsınız. Bizim ne uzun maktamasan kim Yerine maktar? maktaşları bir olmaz. Çok güzel. Bakta etkenleri matır kızlardaki bir kompliment. Şundan sonra bitti. Atsı da xatın qızdan. Ну, sizin sunduğu videoda, конечно, комментарийлар прям Boştu. көп. Hem kışlıyım ha. Көп hem бар күчлülер. Meniki imza. Yok, onda kommentariy yazgan bir Botir degan kishi men Oynurga yozib berdim, men tugulmaydi. Это не я. Sırası bu. На всякий случай. Böylesin türlü batırlar bulayken. Ne batırlar Bulayken bulayım. Ne koyurlar batırlar.
ismin etem uzun bolama. Үзгәр исеме. İslam'da kuşasım kilgeni başlayayım. Ben aslında bu büyük ağır isim etem. İyi. Yani kişi dürüst alıp barmasa. Ezrek kine buralsam da sen sözü. Ah, senin ismin bir batı. İsimgә бик күбәй бер нитә бәйләнеп килә. Sen sizesин mi ne ağırlıkını özünde? Авырлык дип әйтмәсең мине. Sen okula birisin mi ne ismini okula Мин başlasın? bir 12 яшьләрдә шундай бзик булган иде. Әйтәм, алыштырам исемемне. Теге бала чактан әзрәк улгая башлаган вакытлар бөтенесе анда камыр батыр. Sen ekenleri Инем әйтәм, Җиңел юмор бу. алыштырам әйтәм исемне. Яни әйтәм, ну, ярар нәрсә, үндүрт булсын, паспортны алыштырырсың дигәндә. Һәм аннары безнең авылга Казаннан кызлар, егетләр кайта башладылар инде. Безнең яшьрәк егетләр менә бер компания, без алар белән футбол уйныйбыз. Хәзер дус егет белән безне әле хәзер дә аралашабыз. Ул теш табибы, стоматолог. Безнең авылда аларның әбиләре торадыр инде. Менә шулай кайтып китеп йөрүләр инде. Һәм шунда алар белән берлектә теге кайтадыр бер кыз. Ага. Һәм атыр. Серьезно? Да. Не верю. Менә карап әйтәм, батыр басылган, печать сылган, все нормально. Ой, очень красиво, очень красиво. И шуннан менә ничектер теге үзенчәлеге исемнең минем башта тотар син җигит ашма алыштырган. Син таныш батырларыңа? Таныш батырлар юк, ләкин шундай хәл булды. Университетта утырам. Ниндер пара арасында без дуслар белән дә я столовая кирип ашап утырабыз шунда. Шундай вакытта миңа шалтыраталар неизвестный номер. Ярар, алдым, сөйләшәм. Безнең лицейда укыган кыз миннән шалтыратып рөхсәт сорады. Карале, минем гертә малай туа. Ярым батыр дип кушсак. Мен в смысле ярым. Конечно, сез икәү буласыз дип. Әйдәм, да, давай. Вот. Ул таныш кыз, без аны белән хәзер инде аралашмыйбыз, ләкин укыган дәврдә шундый теге менә профессиональ яктан ул шундый акыллы кеше нитәдер мине үз алыйдыр, минем өчен теге менә мин беләм шуның кадәр, и ул белә менә шуның кадәр. И минем өчен теге ничектер ул лицей тормышында да бик актив катнашадыр. Ул самоуправление дигән әйбер бар лицей эчендә инде бит үзара теге ниту. Анда да бик актив катнашадыр. Шәһәр күләмендә дә нидер депутатлыкларда да, әллә кайларда әллә нәрсәләр эшләп бик актив иде инде. Миңа үрнәк буларак теге торган кыз һәм аның шулай шалтыратып, шулай ярым курсак дип әйтүе. Мин беләм, тошта каядыр тагын бер кичкенә бәләгә батыр җигеп иде. Син буан күрә там бер шенә батыр йөргән. Юк, син. Это не так юмор. Я знал, что мин белдем син аны шулай дип әйтәсең. Бик рәхмәт. Безнең хаятта бер кунагыбыз киләчәк. Ул да булса минем әнием Фидания Лерон булачак. Шуңа батыр. Шуңа күрә батырсам. Сезгә рәхмәт. Бер сәгать үтте китте. Сезнең белән күңелле карагыз, аерылмагыз, язылыгыз, тыңлагыз җырларны. Татарча сөйләшегез күбрәк. Кызларның һәм Айнурның проекты бар. Аны да карагыз. Комментарийларны укыгыз. Әйтергә булса, үзегез дә языгыз һәм укыганда уйлап укыгыз. Ансы да бик кирәк. Рәхмәт бик. Сиңа бик рәхмәт килгән өчен. Пока-пока. Пока. Киттем чәй эчәргә. Аны ансы сиңа. Минем уйга сал. Юк, бу. Аны сиңа Зөлия алып килде. Пока. Пока. Sevimsiz. Hadi benim eneyim. Sevmisiz. Әйдәгез. Бүләкләр мен килгезмәлләр. Пакетларыбыз. Ашап калып киләбез. Завтра симертмита. Görke babayski. Bunda sizden reklam bulgan mümkün değil. Lakin şu an kre bizden mirasla reklamısı.
Ezberiydik mi bu reklamıga? Hem bizning baklajan kafesi reklamasi. Biz baklajan kafesinde Fidaniye apa deb undashsam bilaman. Albatta. Siz unda birinchi topqirmi? Birinchi topqir. Ничек топтығыз? Yo'qlar o'tirsa. Astros ko'raman. Dega boshda yo'q ekan. Qo'shaliga turib keldim, ish olib turgan endi qo'shaliga. Boshqa bir yosh bilan Astros ko'raman. Birinchi topqir sherif ko'raman. Muzeyga kelgan bir ekan. Seretinde Seretden nasıl kaşalı tiyatromun oturuyor böyle şurada. Ben şu ayıp girdim yine. Ya şu kadar uzun rahmet. biz ne bu anti kafeda, yani bilmediği bu sistemi, тоже anlatıp gittiğim sizge de bu kafe deb atalsa da, bunda biz bulğanğa akşa төлeymiz indi. Memleket oturasın da, sen seyahatine akşa төлeysin. Bir saat müdür indi. Piraşkiler, şeyler. Pирожки yo'q endi, peshenya. Degisini olib kelsak. Bunlar sizin o zaman knop sizde bulamıyor. Aşılamayalım mı? Hoşlanmıyorlar. Bu şimdi anti kafe olmak. Şöyle mahsus oturuşun vurun Ay kişilerge oturasın tanışıkta, mesela ne bu bilmede switch, mesela bula kişilerden çıkıyor. Sen gel nerede girip bulmaz. Sen yakın her vakit oşuran anlatıyor. Yani mesela kafelerde, restoranda hoşa yaratın. Chunki o'zi bek pishab pishadi. Şuraya biz indi. Şu sevmedi. Fidaniye apa ila biz o'zingiz bilan tanishtiramiz. Men Fidaniye bana iş bola, yani uzak yıllar Tatar Tili Edebiyatı okutam, mektepteşim, pensiyada olsa hamandaşım. Ne benim pırdaşım değil mi anlamet? Kıskandı da. Yok, yaxşı, ben değilim. Ham endi biz sizni shu tatar tili turida so'zlashga keldik. Bir miskin tatar tilimiz bor. Miskin tugul g'urur. Miskin değil. Bugungi kunda tatar tili maktablarda nechik yashaydi? Umuman bormi? Umuman yo'qqa chiqqanmi? Nechik? Umuman olganda Tatar tili yashaydi, Tatar tili o'qitilar. U fakultativ tugul, u dars bo'larak o'qitilar. Ham Tatar tilining ikki turli o'qilishi bor, ya'ni Tatar guruhlarida o'qitiladi endi. Tatar maktabi bo'lsa Tatar sinfi bor endi. Endi bizim rus maktabi bo'lgach, u Tatar turkumligine bor. Ham Tatar rus tilin rus bolalarning o'rganib turgan Tatarskiy язык türkümü. Bizniki bitinde родной язык deb atalar. Tatar balalar öğrenə turğanı. Endi rus balalar öğrenə turğanı indi Tatarskiy языk bular indi. Alar indi öğrenirlər ki, Tatar tilin bizim dövlət dili bular. Andi rus balaları bor hadi. Бар. Nerede şimdi dönerim ki numaram? İyi. Gurur televizyonu. Birinchidən yeləngan qədet boyunca bitində məcburi idi. Alar yeləngan qədet boyunca Allah yaratıb qoğanlar, alar köçmezlər, aratma ruskiga köçmüşü. Biz bunda qolarız, bizga bunda rahatraq deb şöyle qoldular. Belki okutuşları yok şu bulğana koşu olanlar. Dürüstünde okutuşlar yumuşaqraq idi bizdə. Yani ki alar eniler ki bugün ortalarından yürüyürlər. Balalarla qalxayım, balaqayım deyib yürütələr indi. Tatar okutuşları hər Yani yumuşaqraq. okutuşlar bilen gül konkurslarda qatnaşıyor. Konkurslarda şimdip koydu. Anlık öğretmen bu olarlar. Andi etiyeniler balaların jibereler bu şağa bilindi. Okuşlar ve fenli konferensiyalarda qatnaşabız indi. Hem neydi konkurslarda qatnaşqalıyız, hem burunlar babamız dürüstünde. Özümde qoşandır qatnaşqan 2000-ci ildə şəhər boyunca yıl okutuşası isimlər qoyulğan indi. No inanından 40 yıllardan qoyuldu. Yok şimdi zarpatına şolda elinden de bir akşam. O yıl ne aldım bu aslında? Alır iş yüzün planında vaxt hazır akşam bugün. Belki bizimki bitterek kendileri oluyorlar. Anda kirpikkendir yon narsa kirpikken ama konkurslar özünde kupmadır nitesi bitindi kirtesin eydirler olarak gerek isim olarak gerek masana ben gerek kimin alasın bitindi o şu şeyler kirpikkendir indi ne var qatnaşu bilesin narsa diyetindi bu derecede o kişinin şumarta bitindi şonda şaşırsa öğrenirsin kişi olduğunda özünün fikrini aytasın ondan sonra ikinciden indi var o qatnaşqan için indi Tataristan Respublikası tarafından gramotlar verildi bitinde hem şundan sonra uzakta ötmeyeyim yani Rusya Federasyası'nın maqta okutuşusu degan bilgisini, kökürek bilgisini topşurdular. Hem o şiratında veteranturda yani hizmet veteranı degan isim birge yardım eteydi. Çünkü Rossiyskiy nagrada gerek bitinde dünyalar için isim alır için şunu veteran ismi hazır şunday zakonı var. Tataristan veteranı var indi, Rossiya ko'lamida veteran var. Ne şunlarga yardım ettiğini qatnaşular. Hem onun için biraz akşada tamam turadi. Elbette. Biz çok yaxşı dediniz. Yaş bugün dürüstlüğünde bütün derslerinde akşamdan qarayıb dürüstlüğünde dürüstlük turğandır. Çünkü bizim zamana besplatno deyildiğini boşqa işletirni ko'rak kolay ko'ra eydiğinde. Tuşlar mesela alar
керек акынлар бүтән тегенди мондай эшләргә дә мәсәлән йортлар буенча балаларны мәктәпкә киләсезме дип санап та йөрибез без ветераннарны да открытка таратабыз без нинди булса берәр нинди зур мероприятиялар чыгалар була икән инде халык массаларын тутырырга укытучы белән укучы кирәк бит инде Ансы хәзер дә еді. хәзер дә бар аны Киң шулай таралган барысы да инде. киң таралган инде Менә бу яңа кертелгән законга 2 ел тулдымы? менә 17 елдан инде 2 ел булды инде Ә менә сез менә 17 елда менә шундый яңалык кертелгәч үзегезне ничек хис иттегез? Ой, сонда biz үзебезне начар хис иттек. Дөресен әйтергә кирәк, без җылап иттек. Чын мәгънәсендә күзгә Милада, Менә. Сезнең на вашей совести слезы моей матери директор. Алар әйтә. Кемгә әйтәсез син? Кемдер иштәге кеше кемгә кышкырды, мин шакшкырам кемгә. Булды шундый прокурорлар тикшерә башлады. Без өметләнеп көттегән дәүләт советы була да, безгә ниндидер җыл сүз әйтәләр дип. Һәм без теге дәүләт совет утырышыннан соң бөтенебез аптырадык инде. Бер нәрсә әйтелмәде безнең өчен. Бер җыл сүздә булмады бит инде. Һәм без юл чатында калдык, эштән китәргә дип заявлениелар яздык без. Ну анда инде өстен күрсәтмәләр килгәндер инде җибәрмәскә, ничек тә булса тышан саклап калырга, нинди булса эшләп тәкъдим итәргә. Дөрес тәкъдим иттеләр күпмедер дәрәҗәдә инде ул эшләрне күбесен кабул итә торган эшләр түгел инде шундый эшләр. Нинди әйтеп җибәрәм. Ну, булган, мәсәлән, без мәктәптә булмады, булган кемнәргәдер инде ничек дип әйтим. Библиотекага күчерә кушкан име, кемнәр Кемнәргә китапханә, кемдерге башлангыч классларга пленкаларга күчәргә инде. Кемгәдер шундый вахтер системасында эшләргә инде. Мәктәптә каласың, ләкин вахтер Ну, булышсың уже. 5 ел институтта укыдың, әйме? Күпме ел мәктәптә балалар вакыт булып каласың? Калмый шул Калмадылар, ну, кешеләргә инде сәгатьләр азайды инде. Мәсәлән, кемдер 7 сәгать белән калды, кемдер 12 сәгать белән калды. Шулай итеп без китмичә калдык инде. Идегез китмәгез, эшләгез инде дип алар да безне уговорить инде. Үзебез дә инде мәктәптән кисә генә китәргә бәлки мораль нәтиҗә булмаганбыздыр инде. Китмичә калдык шулай. Менә хәзер бүгенге көндә минем 18 сәгатькә якын дип әйтим, 17,5 сәгатем бар. Миңа бик җитә, миңа 16 булса да җитә, миңа 15 булса да җитә. Чөнки мин пенсиядә укытучы, мин алай итә бит сәгатьләр йөри дә алмыйм, һәм кирәк тә түгел. Шундый диген. Мәктәптә инде кискен үзгәрешләр булды бит инде, ул бит шуңа кискен булды име? Көтмәгәндә булды ул. Менә балалар белән 4 сәгать укыйбыз, татар телен әдәбиятны дигән 2 сәгать әдәбият, 2 сәгать татар теле укып кына барганда кисәк прокуратура килеп төшә, сез дөрес эшләмисез, сез закон бозып, әнә нәрсә эшләп ятасыз. Душманнар кебек инде, халык душманнары инде без. И шуннан җыелышлар китте, аталарның арасында табылды инде, чөнки татар теленә каршы кешеләр дә бар икән инде. Баксаң без инде. Ну, анда авырлык нәрсәдә безнең бит булай да авыр барадыр инде. Татар телендә, татар группасында укыта торган балалар, мәсәлән, татар группасында бит инде авыррак укырга төркемендә. Татарский язык дигән рус төркемендә укырга, мәсәлән, син татар белә. Припевающий барасың инде. Балаларның һаман теге шунда күчәсе килә инде. Тегендә җиңелрәк ди. Без инде агитациялар алып барабыз, теге әйдә балам монда укы, күбрәк татар теле белерсең, ата-анасы белән яшәсәң. Язгына баласына эшли куйдым, ата-анасы җибәрә дә килә, мин теге группа күчерәм. Тегендә ул бишлегә укыячак инде. Соң сез үзегез әйбәт белмәгәч, хәтта балагыз әйбәт белсен инде, татар төркемендә укыгач, икенче төрле була бит инде дип. Инде говорит дип балаларны туплап кына бетергән ик шулай итеп. Хәзер инде безнең бөтенләй икенче. Без хәзер алар татар теленә күчәм димиләр. Алайса биш күчәбез, без күчәбез нигә? Рус группасына. Безнең родной русский бар бит әле. Теләгән бөтен кешене ала торган. Менә безнең шундый укытучылар калдылар авыр ситуациядә. Белә куй бу. Эшләп ясың икән баланы, син имештергә отвращение ятасың, предметыңа карата ата-ана әйтә, нишләп эшләп кайткан, физикадан алып кайтса бер нәрсә дә түгел. Кая пешерә физикадан кайтса? Космоска. Математиканы алып кайтса, мин математика укытмыйм, мин всё туктатам Мин дигән. дә шагирдем бит инглиз теленнән әни, күңел әйткәндә. Инглиз теленә безне 2-3 группага бүләләр. Бер слабее бар, бер көчле бар. Мин рәхәтләнеп көчле куя берсен. Мин тиснәк тәмәс. Шагирдем мин, вазларны шырып. Карма кирәк. Шул айлан патка булган кайчан. Ну, бу миңа түгел, бу бөтен татар теле укытучыларының нине язмышына төшкән әйбер булды инде. Зур артка чигенеш булды инде. Аның менән яңадан шушы элекке дәрәҗәгә җиткерер өчен белмим тагын чыялар кирәк булыр. Шундый инде балалар өйрәнеп беткән. Инде шунда барып укыйсы икән, алар тәгаен беләләр. Төрле чараларда катнашалар. Инде баралар, татар төркеменә инде кысы булса да утыртабыз. Юк инде, шул көннән 17
Yok. Yıllarına bunlar bizim yine cimrip düşürdüler yine İdris'ten. Bu dürüst bulmadı yine. Nersegedir. Kimden şöyle oynaysa geldi. Kimge şöyle gerek oldu benim. Ne şunday. Yok, men bu situatsiya men şöyle kuradım özüm eşimle aytganda. Bu biz yani uyanırga bir signal bulgan gibi. Elbette. Çünkü biz özümüz de niştir iğrenip jettik. Ama şu kadar bir tarafı evlerge koyuyor başladık. Nindilerteki bir taraflık, bayımsızlık bitinde millette. Bu köpmede derecede koysudurup bulunma Ama bu uyattı. şey bayımsızlık. Yani şunday bir taraflıklı ezrek güne köpmede derecede bitire başladı. Bu zakon gibi etkiliydi. Bizni Hatta uyattı. o tiskeriye gene işlemedi. Anam var onaymanlıklar gibi etkiliydi. Çünkü milletin aşıldı şunday köpmede derecede totar tradition, tuğan tradition yanatan yeş bunu siz ne kızalına getirip eteminde. Dağın başkalarına türlü şaralar iştire başladılar. Koydadır bizge Meske tugul koydadır bizim milli anımız kumaş oldu. Ne bulma odur sırayla. Milli an bulsa bizge Meske kumaş olamaz idi koy bireylerdi. Onda milli an bulayken min balam var tatar tiline verem. Min tatar tiline o kısmı. Açtık gibi iki rayonuna uzat ilde bolasın. Nem kebek mesela. Saat 5'te Bir turad. sonra getirge Sibirski traktor traktordayım. Şundan şu an benim İsmail vakti bolan yürütürüşün boşan iki bular atır. Erik hukuk bolası kulda. Şeşleri mazon imi, aslında kadar azın. Yani biz yıklıyoruz. Uyanasın neymi? Kalbot kikidireğini oyak. Şişla uyanasın. Sen yuhlavan kiliş, eni giyindiredir. Şunu jellidir yok bizim imi. Ya biz öyle yol bir opasından beraber tramvayda yıkıyor da İlk var. transportuna alıştırmak gerekiyor. Başka tramvay bilen barasın. Anasın avtobus bilen barasın. Yani asıl gün oturtadı ya. Ay suyun şunu atvetsin. Feride yaşa. Feride yaşa. Bir şey olayım değil, Aysul olayım değil. Deyde neydi? Aysul korona diyen bayımsızlık var. Minde gayrada ikinci bala. Minde şunda yok. O çocuklar uzun da gider. Evet şöyle ekonomi yıkatmayı. Ekonomi yürüyor. Bunu ki hani patayırıyor. O Aysul dürtüden beni uyandı. İlk şaftop sokuşuyor Zeyden. Zeyden. Ben başkaları para tutayım. Bunlar maçık bu konuş. Şimdi travma buldu. Norko'yu boşluk bile gitti. Rezin kıvıran. Bitlerim aldı. Yani bir biz bit kırdı bit başka mı? yanlış yemiyor. İki nasıl yemiyor? O bitini bütün eğitim bulmayan tüpçüler olmaya ilgileniyor. Yok, bu adam bağlamış değil. O hazır mümkünde de bağlamış. Bak ben tepkiler bizim evden bitlettirirler çünkü koyundur kireyindi. Olan bağını gayiplet bina olmuyor, simyanı gayiplet bina olmuyor. Bular şunda işaretler. Uzun yaşında kestirdiler de biz Bakma şişki yürüdüler. bantiklar beyledi. Bunlar şişki. Bir kuru oldu demek ya bulayım değil mi? Tamam okuşlar turunda bir sıra var. Benim de bir kup Tatar dili okutuşlar var. Yaş kızlar değil mi? Alır şimdi meni sililerin situasyonu. Klasta bağlar otura. Şimdi rahatlanıp jeyilip нам ваш татарский язык не нужен diler. Sizin praktikadan bir buldu mu? Buldu. O vakitlarda mesela tigi zakon rahatlığında onda bitinde bütün sekreterliğim. Ставьте два. Ama меня мама за татарский не ругает. Dibinde ставьте два. Ben de balalar oldu. Çünkü zamanla nişitirinde hazır bu halet tragedi kabul etmeskeyle çünkü balanın oldu okuyusu gelmegenden ya kovluğundan bir dolanın. Ya kovluğundan şu ayten. Onda şişi gelmeyi ders hazırlaması gibi onu metan başta tatarski dibetesi matematikten nişeri son. İşletini. Sonra yapalım matematikten Rus dilinden nişeri son sonra apal kayın dibinde. Rus dilinden de evet okumuyor. Ana evet okuyanın tatar dilinden de evet okuyor. Ana şunu diyor. Ne ana o balaga kelepler çünkü просто yokol. Ama bir sikim. Şu an para olsun sizlerle. Yok, benim Tatar diline minden de ikili şakışıkta çay yazdım buraya. Bir şetvette. Tatar dili okutuşusu. Tatar dili yazışısı kızıyım. İkili şay yazdım. Hiç kastarım hatmışın içime. Siz bir mektepte Yok, Tatar gimnastik var. Ben de Üçüncü mektepte işte. Biz üçüncü mektepte. Eğitim Sibirsk traktan biz
Mektebi sime gimnaziyaga eni Sibirskrattan yolunda gına çıgasın da. Özüm mektep borçlarına meclis şu mektepte taşılar. Şimdi ikinci gimnaziya gidip girdik gidiydi. Ne hazır da üniversitesin ki bizim mektep yanında 20. gimnaziya var. O Tatar telin terbiye olsun, Tatar muhitinde üstün diyen otana, olasın şunda bile. Bizge indi, oysa muhitte üstede yarı diyen Tatarlar kile bizge. Lakin alar Tatar tile değil yönetilen otanalar bağlı değil. Çünkü andı yönetilen bağlarının analarının bağları. 20. gimnaziyada okuyundu. Bu şuna Irak'ta da öyleydi. O uzağını nişik uyatırgasın. Milli uzanma etiyeni de bulmasa bir avur uyatırga. Etiyeni de kirekine in birinci. Ağlardan nişik. Alardan çık uyatırga. Biz şimdi türlü sular. Alada şu epi babaylar da. Türlü sular kullanıp karıyız bileyim. Türlü şaralarga şakırıp da karıyız indi. Etiyenilerge olmadı uşlarda alıp karıp karıyız. Nesini bolağız, üsteligisini bilseye diyen şimdi diptağı dindi de bulsa konsertlarga birge uyuşturup otan balası bilen birge barsınlar dibinde kurup koysunlar deyip. Şundan dönü hazır Damir Yusuf'una kurdu gibi. Koy bir ortana uzik gile olana. Anın yeşil jitemi şundayım. Köpmedir vakıttan uzik gile bu çarağa. Koy bir ortana bir nesile ne? Senin nindiğine sular bile tesirdir götürürsen de он barber öz fikrimde mesela o tatartele я не знаю татарского прекрасно живу вот не морочь его моим сыном mesela şu ayda mümkün. Üstü Tatar Batar. Tatar Batar. Ama bizning oilada nishikdir biz tatarlar Mana o'zi degan milliy uzanma degan ol bizga bir qachon da aytmadi. Yo'q aytmadi. Biz bitin Rus shaharida o'sdik. Tatar ovulini iltib tashlalar necha yil bo'yida. Yo'q, Tatar ovulini iltib tashlash o'zining ishini ishlagan. O'ziga tegi milliyni sindirgan, milliy tilni sindirgan. Tatar tilida televideniyada yo'q, radioda yo'q. Bizning Samardan yakshanba kuni birgina soat tatar konserti bor edi. Shu aslında Tatar ovulini qo'shiqqa qo'yayliksan. Orenburgasi kerak. Sekey rayonunda Tatarlar yaşayınmış. Ay hayran boyunda yarım bir yaklarında Tatarlar. Ana geliyorlar kileler niye olimpiyadalarga kileler yaklarında. Mana olimpiyadada jiyosh kishi. Şunay mı? Yok mana şundan da eller koyulan Olimpiyada jiymişi kızımız. Bırak Tatarlar olimpiyatında jiyo var belki anga durmuş da anlatabilirler. Neyse o hazır bir sıkıntı. Neyse Min idoşanmayın bu maaş mağazam bulan tanesi gerek. Ya içsiz. Yo'q, biz bitni yasaymiz degan edik. Ha degustatsiya. Ha dostlar qaras bizning hayvonda en iyi har geçtin. Bizning kichkinagina degustatsiya bo'lacak. Ben şimdi sırada Yo'q, aysa ikki ish pishmoq обычный, ikki ish pishmoq prezidentskiy bo'lsin. Президентский не son. Mine bilirsin. İki обычный, ikki prezidentskiy bo'lsin. Bayadır okuğanım şekilde prezident. Belki bizning postlarda o'qilasın. Tibet'te makam. Prezident pişmağı deyip bayadır senin yazğanam. Şeymiyev o'ylab topgan retsepti bo'yicha sekin pishirgan ekan. Nerse sonra Mana habilimiz. Qoboq bilan tovuq edi. Menga esa berenkali qisdi bo'lsin. Yetamisan qo'yib. Ham nomerini yozamsan mi? Boshqa bo'lsin shu. Men tuning bu shoyindan. Bizga da pushkani tilab Bizda ikkinchi gimnaziyadan Zuhra Nasibulina yozadi bizga 1999-yildan olib 2010-yilga qadar shunda o'qigan ekan. İkinci gimnaziyadan çıkan bir balalarını biliriz. Allah'a şüküründen çıkan balaları yok almıyorlar. Şu halde yaşlı bilim bilirler. İkinci gimnaziyadan rahmetlenip rahmet ekliyorlar. Kamerezin nuruna. Kameriye hanımlar hem başka uçuşlarga barısına da Tatar mühitinde üstürgeni için balalarını Tatar dünyasında koynak yaşayanlar için kadın müferileri şunda okuyor. Ama hazır ne baralar, ikinci klaslar, Kariyev tiyatrolarına baralar. Hazır ne? Mina sine ciberagına koyuyoruz. Ay sulara hatlen barağına koyuyoruz, kızım hatlen ciberagız deyip. Sine ama bizim Tatar mektebinde okutan balalarını, Rus mektebinde okutan balalarını tiyatrolara başlasan problemi. Nega? Zачем? Bizda aytadigan zачем deb Borasini endi. Otana en yaxshi bermadi. Fena fasmata. Mana shunday. Bit Etyeniden şuna ko'ra ekan, ko'p narsa aytadi. Bor qizim, bor andichilarga qolma Tinchyo'rin teatrina borgan edim, bizning bilan serverga deb ishlayman deyman. Bizning bilan ikkinchi maktabga kelgan, O'rus maktabi.
tutar Ey. baslar edi Urus mektebinden. Yok indi bilen şunu şogurt. Anladım, Rejissör tuqtatıp, Anda qarab bolmaydı. koş Vallahi- barıp, Rus mektebinden kelgen balalar bilen. Alar bilen artistlarına yokturtup otururdu mümkün bulaşar. kameracının kırıp yıladı. Bu kofutinip. Tağın bir şu spektakl yoğunan kilebizdi. İki topur orada. Çünkü bular tertipli. Alar ikinci fon alar. Yok biz işini başladık da bas şovlar şov bize şov diye başlasın ki. Anda bir nerse iştirmiyor artistlar oynaganda. Çünkü alay mektep bilen qaragan şu kadar yaratmayın. Mide kuşarla baramayın şunday alanı eybetlep anlatıp, ugutlep, zinhar sigeşmegiz. Var anlar göresin de onu nasıl yaşamışlar. Nolarga belki kızık da tugul sahnede nefse bulman. Şuna da şalında. Şöyle. Peki tiyatrlar Türkiye. Spektakler Türkiye. Kulturda yok, tiyatroda. Anlamasam da oturup türbetiyle hürmet izleyen kişiler oynuyorlar. Kişiler üzerine hizmetlerini gösterirler. Yok şimdi bağlarga bir... Bağlarga ağır bir hiperaktiflik ha bağlarga. Hem tutuşlarga da var. Anda o barasın da 30 Kızlar bu turası. Hay alan için her biri üstü yalıp ule yazıp tip koyacağız zor şeyler. Ne şunda yaz bula müzik alıp barsan bula şunda orada bir terbiyesiz balayı mı? Eline serşe biliyor. Bir de müziğe var yalıp yüzü sormuyor. Алар yanında oturuşu başka tamaşaçılarga da bir kavurmayın. Nişleptir tiyatroga barsan bir şunu bitirkinler gerek. O şu hali. Yok benim yanında peremeş o şov oturdu ropa. Ne spektakl barayım peremeş şov oturdu sen İndi bitir. ülkenlerge bir aşağı dikveytir yallah. Bizim harişin tiyatro başı spektakl başlangıç nerede olsa o şap kışkırtatıp kantik kagazer kışkırtatıp. İngem çalanayım. Sana girebilmez. Ama gel. Metem Xudoy birin bir telefonlar arasında sindirip koyuyoruz zalazin harişin diyeyim. Eni etem gülündüm. Men kim yaş oturatsın diyeyim bu ani. Kim İminna şu momenta. Şu oturata. Hasırıp bu ya. Hasırıp burada kuruldu şu oturata. Kim şu oturasın ya bu vakti bu. Bir de etiyim manda, sin manda, bir kim şu oturatsın yani oturup duruyor hani. Ban. Şöyle türüp hazır sindirip yanından da telefonların dürtünde sindirge gerek. Hem hürmet bilen karar gerek artistler şu bir olur. Hem bara keş bitmişinde de onunla pek bitir gerek. Şöyle. Şu ne şimdi neticeler yes. Eti degenden benim tağım bir bomba sıra var. Biz bitirin kuptanen aytap ismi Leyla. Öz etisinin şöylesinde yaşıyor. Apasını, esisini. O mektepte eğitik dinleyeceğiz. Aysun ya bir kişi Leyla cevap etmiyor. Aysun dileri. Aysun'un senin nesi bit buluyor? Yo, Aysun Siriya dileri yine. Bir kişi millet Ne var ya şöyle bize apam bilen mektepte. Bunda disi kulegesinden çıkalım. Ne şimdi tanılgan yazışı bilen yaşa. 3-nçe yıl birge yaşaysın. Oy 82. yıldan beri neçe yıl bunu indi bize? 36'da. 37. 37 Oktober mükemmel. 82'de. 82. yıl yanvar ayında. Ne bileyim şunu Annem annemlerim doğru 82'deymiş. Şöyle mi? Yanvar ayında. Stолько не живут dileri. Bilen nişik ol tanılgan yazışı bilen yaşa. Bir yaptan gazetik şuraya şöyle ben o ellerini ayırmayın da ol. İkinci yaptan ana biz var şortla tuturalım. Ne? Siyişmege, kırmızı. Kimnin ayrım kabineti var hele. Emre bizde indi ana ayrım etilerine ayrım kabineti var. Onuklar kirgen çırakta da minalara anda kirmegez babağız yaza. Timeniz anda gabre birge o babağızdan ayrıldı. Çünkü o şey yapıyor bir kagaz olsa da ondan ayrı bir şey yaramıyor. Çünkü ana nedir fikri bulur ama işte. Şuna göre anda kirmegez anda ne şunu direkt şoklarda tege ana çıtır soklap turda var aynı müdür derecedir. Tege bir şey deri yaramıyor. O şey kendine mesela senin kisekine şahut miyken indi. Hayır bir tane dik kırmayayım mi? Özüm koyuyorsam. Bizim gayrı. Yeyse kütük turamını uz çıkanlar. Çünkü aha buldurga yaramıyor. Eğitirge mümkün bütünde oldu. Benim buldurma. Çünkü hot yazganda da bir tane fikrin toralıp bitirge mümkün. Ama da indi yaşıyorlar yerlerse yazganda bir tek çıkmış olmasın. Dibinde ne şu an bırakırmayın. Çüp tük tek çıkmayı bütünde tüge. Ama bizim tüge yani şunu gitmese adam etiler şunu ırımlı ol. Nişik şu ay ırımlar karşı anlatırgandır o. Hazır şüp duvatran vakit milinde. Şüp tüksem hazır. Bütün günüm şüp olacak. Benim kırını şüpten başlattınız. Çünkü ırımlar karşılamış yanım.
İden severgele yaramı tege ol yılga çıgadı geçsen. Sen bilip durasın yılga çıgasın. Sen bir de söylüyorsun. Min di araştıran min yüzün bir Birimiz yaşamayız. Etligine şunu. O ne şunu di arımlar başlanatırlar. Kiri koyup benim de unuttum başlarımda bir şey bitireyim o 40 grad salkında. Belki aklanış yanında. Şulay onun üsken yanında mesela o seferlerde üsken bitin oluyor. O sefer şulay arımlarla bir başlana. Hem o tuşlarda dörsün erkende tuşlarında nitel ol. Tege yürüy. Hem o Türkiye'de o özüne tuşunu yürüy de özüne şu Türkiye'de mi hem özüne tuş yürüp Programmir bunun da programmir Ne ya şey bir şey de var düşünüyorum. Şundan tutuşuna şey bir kırsa şu hala evet bulayım. Vitamin boş var gibi şey bir işte görüyorum. Şey miyim kırmızı düşmeyin. Vitamin tuşuna düşmüyor. Acı tuşuna görmüyor. Boş bir ara evet oluyor. Ne ana şu evet indi köresen indi ne ana şu dinler var. Şükür o şey ne şey bir şey. Şükür olamam. Hocam tavuk tuşuna doğru köresen ama Aşağı düşüneli bir babi kremke. bilmiyorum. Yok mümkün şey bir şey görek. Hem nişiktir indi o yana eser şiir icat etse o birinci sizge okudur yani. Birinci okuy. Hem ana tigi kumuli kuterin kıva. Magis yazılmasa tigi настроение keyif diyenler sebep biteyini yazılmadım, bulmadım, işte şuramadı. Evet bulmadım yani ondan yazısı var binde yumudan çıktı. O bir terapi şey mi ne özünün yazılan evlerine. Kod yumudan çıkaran. Yani şu vitamin bütün işini bitirdiğini urusyo. Yok mu ne bu sözümle ikinci motorsuz gerektiğin şey bir söz. Mağanelere vurga teşiği ahır. Yumudan ahır şamadım yani yumudan bir şey. Ne şu özüne özü bir terapi şey. Uğraşayım bir kişi bittiğinde tezine yazar da tezine şu kişi unuturgan mümkün. El yumudan bana birazdan bir iki günden de gelip düzeltirgen mümkün. Bir aydan da düzeltirgen mümkün şu. Sizge aşamasa da. Neyden bu Onun söz? iş kabul etti. Şap git bunlar. Yok dürüstünde şuraya iken karar değildi. Metem ne bu sözün dürüstüsün. Niçe metem şuraya basın indi. Dedi bir tutmayam da mine ayımı olaydı. Metem ya bütün suçalım ne mi metem bu yaşta konumu yapmıyor. Avustralyan diyinde yaşanan da dürüstü olurken de beyte olayı. Ama yaysa özünü günde niteliğinde mesela sen bir tane şunu bu yanımı bilen uylarla teşiyim. O bir şu yaptan eğitirgen mesele. İkinci mi ana bilen eğitirgen evir oluyor. Anlatıp bireyim. Ondan sonra mindeki işe koşağındayım. Olay bu anda paylaştığım elbette şöyle değil. Şimdi çakta bizim kompüter barıp batılgeçtin indi. Eti minga kullanıyorsa da eti. İyi minga bir etri bostırga. Вот келесі сұрағым үшін турында. Olsun ezirlenip ki interview var. Emin bu dinle ezirlenip. Çünkü benim bilimim. Jurnalistika. Jurnalistika bitirdi. Yaxşı. Vasıfları kutusunu vasıfları. Yo, mentaliteti okudum. Mentaliteti ne? Rus jurnalistikası ise. Para totaşın subhanallah. Etem en şunu şokatan çıkmış falan bile oldu yani. Subhanallah medemen. İskitke o şey yanlarına salınandır. Sıra olsun. Менә мәсәлән мин хәзер Мангельштамның хатының мемуарларын укыйм. Аннарсын Булгаковның хатының мемуарларын укыган бар. Алар менә бүтән тормышларын ирләренә, сәләтле ирләренә багышлаган, аларның кулъязмаларын саклаган. Аларсын Лев Толстойны да беләбез, аның хатны да аның якын ярдәмче булган. Бүтән эчендә бүтән повестларын язып чыгарган мөмкин. Менә Leyla pişat etken diken. Siz nişikte bulsan. Başlamlar yine minde bastıralım bu vakıtta bizi bastıralım vakıtlarda. Yine olanlar öğrendim. Haydi Leyla'dan İran'ın Leyla'yı ettiğinde. Dolaşıyor. Çünkü bağlar biteler. Onaların yok var sıra olanlarından da. Yok. Lekin barasın avtobustayım. İşte zvano. Yani bütün bir koralandı. Kızım nerse buldu. Koralandı. Tekst kopara. Dedim en iyi. Tüyünü kirek bence baskansın. Daha bunda bas tüyünü. Avtobusta. Bütün doğuşlar çıkara. En iyi işitmiyor. Ben fotoğraf çıkmış işte. Neden? Absas yok koş. Abzası. Kontrol Z. Neyse son kontrol Z. Şayet İran'a min bastırdım birinci vakılarını min bastırdım. Nasıl şu ukuvanda min tanıyımında. Nasıl başına iyi ki geldi min de ortaklaşa. Mesela birisi yazırga yürürken şunu giriyorlar kırtayım şurayı midem olsun bu midem gerekmez bu burgam midem nasıl ortağın kırtma nasıl kırtsan iyi bir olur nişe midemine bu layık sürekli gitmesin sonraysa ne şu layık yaşarız biz indi ideyim ne kırları kalıp parmayım kırları kalıp parganım yok hatırlayan kadar istediği alay bu mimarlar yazırga Türkiye sedeviyeti giydiğimi birge yaşayarsın no iske kalanların yazılması mümkün değil. Allah Allah'ın şükrünü derim. Çünkü ben bir irmegine başladım bir teyit unuturum şunu. Çünkü ben işim de biterim mi?
Bu iptaşın üstüge bitelim. Yok şıkşılar. Anladın Yo, bizni eti büyük yakışır bizni üstürgen kişi. O bana çok kırıp gider deyim. Onuklarım üstürgenim koya kurem deyim. Şok kaptamayın. Eti klip kire deyim de. Ballarını kutere de. Onuklarım var. Ne pasaran deydi. Kızırım gider. Mesela biz ciğer bizi yiyoruz. Totaş yaşlı yaşlı bulup gitken ekip giderken bizim bağlar Ruslar bir şeyler anoklar ezler. Yo, ben telefon açışkın deyim. Elektroş telefon açış başlasın da indi. Eti gidişken. Totaş açış. Ben yediğinizde Artur. Fotoğraflar ben Totaş akışamıyorum. Totaş yaşlı yaşlı bulup gidiyor ya. No var ne şoğur yazışı bilen yaşayan kişiler restoranlarında olaptı ki bu makinenin tüm şoğu hadi katlaşmıyorlar. Bütün evlerine hatun kızı alıp para diye indi. Alır No yarıya okşasın kitabı sadece. Yar artık ne şey mi? Bütün yine alıp para tutan hatun olsa alır bir yaşayacaklar şu an tutansa. Eğer de indi şu an tüzmi tutansa indi alır oyuşlar. Antik oyuşkanlar bir küp çünkü o mesela koyurtmayı falan diyen dibinde tek kişi ana onlara gerek. O anı da koyursa icat dünyası bile yaşayamıyor. Ama bittiğinde o bir tutas uçuruşlar hayri. Hem o bütün boşka. Yani artistler aralar için değil mi? Kayadır aralar artistler çalışıyorlar. Bir rahmet şimdi biz alanın bizler alıp konsertlerine varar sanatçı. Montajörler her şarkının yazışının da simyası var. Onlar satıp kadınları adamı şöyle giyindirip çıkarıp jülere. Onlar koytalar kitap bilen. Rahmet. Bir sözüm yok. Anne bit o bit ana şimdi bir niye gerek. Sözümle hem üzüde bütün üstünde Hem aşık bulurlar. hem okşağa eğlendirmesi gerek bütün üstünde. O bara şırışyası bağlar ama bir tokşat bekirmeyin de o bit bağlar onunla şırışyası geçiyor var bir boşanışka da var bir hem Götürü komandirovkada. Ne güzel koyayım. şey ne var Tokyo rayonunda gün boyu yürüp kaytılar. Kim de bu saytırı yürüyüm şunda yürüp kayttım. Neydi? Şuramisen ne yiyor? Elde koya yürüysen onda bargan için küçük bilen mi? Şu an onda bargan için okşasın da kaytlisın deyip. Ama lakin bitin gerek. O eğer de halk bile aralaşmasa, kişiler çiğişmese, şarkılar yasa bilmese, ana şağırda gideyim bir karanlığa. İşleri. Ellik bit şairler zor stadionlar. Ne o zamanlar olan şiirlerinin bir popüler şarkıları bulunan bütün Rajesthanlar, Vaznisyansklarında bütün ise halkında ala büyük meydanlar yatırgan bulanlar. Bizim de şairlerimiz, zifetler, medreseler şimdi popüler şiir bulan indi. Şiirinin popüler şiiri. O bir katır tamam şiir. Rapperlar şirayı. Anlamadım ben. Hasiki vakitte bizim etiyimiz. Nemin bir jurnalda baş redaktör buluşuyor. Bizim Miras diyen jurnalda baş. O ne baş redaktör bu işi başlamıştın. O kızga gitti. Benim şey bu. Şeyine tügül bir küp kişiler maktaylar. Jurnalına bir küp kişi galimler de maktayı yuvarı. Lakin bu jurnalın okuruşunun da bir küp derecede intelektüel bulurlar değil. Bir de ezerliksiz okuşu işin tügül o. Ezerlikle ezerlikli okuşu işin o. Mesela Akşener gazetesinin avda ezerliksiz hem şehirde ezerliksiz. Yani o kredisi kim? Ben bilmiyorum ki. Yok kreativitesin kimi çünkü ezerliksiz kişi bu ezerlikli kişi bu. Çünkü ezerlikli kişi için küp derecede milli temalarını anlatan kişiler için şakatılan bizim Miras jurnalı. Çünkü anda vapadı kişiler için de üretiminde Eserler, statyalar var indi. Var indi. Bir bu ne? Başkan sayın tanış yüzleri. Anda bizden başkan sayın her birisi Biz gidiyor konakla. Bunlar diyor mu? Bunlar gelip gitmedi. Böyle biz varız. O da bargan Prince. Batır'ın eserini. Ondan sonra kazanlıkları da okuyor bizim de iyi Kazan otları bizim avda gil var. Mene o sizin 90 erkeğin yıllarda. babalarınızın bir okumuşlu iken gösterdi. Alar mene benim de şu kazanlıkları, dersin ekine benim kazanlıkları Tatar edebiyatına alıp geldi. Çünkü bizim etiğimiz bilmediydi. Niçin var orada yaşam okuman kazanlıklarına yazılan gibi okuyan hem yazılan hem biz bağlı benim abim hem biz onu okup şahit hem kötü bağlıdır. Kazanlıkları benim hiç alıp geldi Tatar edebiyatı okuşusu olarak. Çünkü ben bütün eserini şundan okudum. Yani bizim ide naşa değil gitkenle belki kazanıkları yine bir şey fanları. Dum neden şey. Anladım. Paşıklasın yasak yerler. Bizim Miras'ta faydalanıp tura. İdirde faydalanıp tura. İdirde yaratıp kıymetinde. Faydalanıp jurnallar var kuşağa idegi bağlağa tesir ettiği. Yani eti şu olmadı. Mesela kazanıkları okudu değil.
Hemen oldum da okuy başladım. Nişiktir 7. klassda okuy başladım. Hemen alıp Әтидә бүтән түргенә бер идея чыкты әтинең. Менә сезгә кичен чакта телевизорда булмады бит инде. Татар телендә эстерәктә булган. Әни безгә Бакый Урманчы китабын күрсәтә иде. Çünkü bunlar oşamıyorlar. Benim iki balam da nişiktir oşamıyorlar. Oşarga otursam kirveneler oşamıyorlar. Mi kurtseten bakıyorum açın halukatiyasın siyim. Benim de dinç atayım separat ayıra. Ne separattan set çıkar benim. Yıllar ağzından başkan arada. Tuturam ağzından ağzından aşkı tutup batkanı tutup yani şöyle oşatadayım. Uzunakla bir iki çıkan. Emin aşılananlar indetiler. Bütürden indi bakıyorum açın kitabı. Korayım da boşta tamam. Tutkada tamam. Урушчыклар мен сызганбыз инде biz анда. Хәзер әтидә инде шу Бакый Урманчы укып инде күреп. Hatırlıyorsun biz bir mənni biz Kazanda Tatar şəxslərindən indi heykellər var deyib söyləşdik. Bizim Aynur bilan Toqay, Jalil iskə düşdük. Baqı Urmançı deyib. Çünki әти Бәхтияргә әни балавыз качты. Бакый исеме охшас килгән. Bakıyorum açık hükümetine indi benim de ondan Еләр говорили, говорит. çünkü bu kadar teyzeler Kozan dinleyeyim. Bak gidip neytebilmezler, bak gidip dürüst edebilmezler diye bileyim. Ana nitibinde geliştirip Bəxtiyar diyen yol gelişti çünkü Bəxtiyar diyen de matır isim ki benim şeyinde. Bəxtiyar iyi diyen söyledi. Şu an Bəxtiyar olduydu. Bakıdan kıştık. Әмиңа Тоқташ исеме охшаган тиеш булганнар, Муади белән иде. Тоқташ. Birincisi kızılgaç, ikincisi естественно малайlar içinde. Ilgen de indi ben mimidinde ratamla kırıp gitken şimdi ilgen de indi Aysıl bilen etisi. Karıyken malailar isimliğini tüm apartmanı kenarda bastılar. Келіп әйткәннәр, а вы женский список не видели, что ли? Юк, менің фотоны балада бар. Yazıklar özü yuğu eytetirga tege malayma kızma bulasını eytetirsin. Bir yuğu yaşamak üzere eydir. Действительно өзүнүн икинчи кызы тагын кыз болду дейт. Это бик шат булгандыр инде. Шот элдин чөп шот болмосун. Барбыр Тоқташ булат. Шуңа мен фото Тоқташ шуңа күрә мен иң яраткан шул. Шуңа күрә түгел инде. Юк, еще Yok sen yapsan bayarısın da yapasın. Юк, мен Тоқташны сен яратам. Мукамайынdır. Юк, мукаймайында түгел. Менә 16 яшында язган әсәрләрне укыдым да мин аны инде. 16 yaş ona bulmayayım. Ана буны шундый авыр. Инде 16 яшында шулай язган кеше. Мин хәзер дә уйламыйм. Minge bu adamı temsil hani şey 16 diler. Min bu bağlar andi fikirleri yürütte bir olmuyor. Çok 30 яшькә яшәгәндә ул. Чөнки аны уже акылы шундый менә ул. Belki şöyledirler. Çünkü o yaşta andi fikirler eğitebilir için benim nedir kişi bulmak gerek mi? 16 yaşta bu bağlar benim andi mesela olar iki cümlede sonunda. Cəmaət Xəlil Taqtaşını oxuyuruz. Xalid Taqtaş. Mənə məsələn bizdə bir türlü kişi qari bitmiyor. Aytik bir də Tatar ədəbiyyatını oxumağan kişi qari bizni. Güzel bizə getireyim. Nəsə oxurğa təqdim etiriyiz. Tatar edebiyatını bir de okumayan kişi. Oy kız olmak getiriyorum. Elif badan başlasadılar. Ama bir kızıksındır. Hatırlan ki de kişinin değil mi? O bütünle bu eserini okusun da şundan kızıksınıp gitsin. Mesela benim üzüm mağdiyetini kasvat okur hayatım. Evet burada edebiyat okuma aşağının sözlerini anlaması indi. Öyle diysen. Мен гадивни укыганда леп бюроны мен. Вот мен шул. Леп бюроны. Юк, начап әсәрләре мин язып, буны бастыра дим, нәти кулын яза, мин бастырам диме. Әти язада бүтүнне, мин итеп бастырам. Әсәр бүтүнне әнәде. Кле язам, короче, мен бастырам. Кызык язачны, күркүт яза. Юмористика бер. Мен климат әт язып битринде, ахырын бер эскиле ди. Yumoristik kısa hikayelerini okurken geçtim. Sen de büronun başında yumoristik kısa hikayeleri. Yumurkalar diye bakıyorlar. Yumurlar. O kes falan kendine kitapta kitabın. Anda ne kısa hikayeler var. Ama o konuda kızıksın türkütesin bilgen kişiler de Tatar dünyasında bilgen kişiler turunda da var yine. Ondan sonra Batular'ın var tuzga yazmayan haller diyen kitabı. O büyük kişiler şahsiyetler turunda bir kızık edip alatın. Minde o kitap var. Minde kitabın üzünlüydü. İlhamşın oşamda bir iki yolunu kıyımda. Özün bilirsin, alarını büyük kişi olarak bilirsin. Alarının indi kızlık yakları bulgan bitinde. Batular şunu tutup alıp yazgan özüne kitabında. Şuna göre iyi rahmetin istiyor. Ederiz Blitz'ni o'tkazib tezginaymi? Anasi degustatsiya. Ay, anasi degustatsiyamizni. Blitz Ay, har bir qonaqqa so'rovlarni beramiz. Hazina tamamda.
Ağır sıralar bu sefer. Yok, au. Birinci sıra. Televizor mu, YouTube mu? Televizor. Çünkü YouTube'a mı bilgisayara kiram diye getireyim. Hazır kire başladım. Neyse koruyun. Neyse konuyorsunuz. Benim bunda iki bir motor alıp barışçıları travine adamlar işleri hizmetlerini sarı başladım yani yaratıp koyayım rahmetliler monatse min yaratam size. Siz de qarağız. Size biraz yok süslemeler gerek süslüyor. Rahmet. İkinci sıra. Pastabi mi, iş pişmak mı? Bizim pişirsem pişmek. O'zingiz pişirmasangiz. Ki olsa ki roşhanede olsa yaxşırak kıstığını alır. Çünkü pişmek onun komuru kolu onu pişirirler. Şimdi yumuşak olup çıkıyor. Bizim pişirsem pişmek roşhanede olsa sen kıstığı. Üçüncü sıra. Avul mu, şehir mi? Şehir. Hadi şehir edeyim. Biz şimdi Şehirdir. Çünkü min hazır yenildim şehirge. Avluğa men konağa qaytalam. Ondan sonra gidesi başım çektir. Birinci şekilden. Kelesi sıra. Şaltıratı mı, сообщение yazı mı? Mena joylı başta şaltıratıydı. Hazır сообщение joylaşa başladı. Hazır vakitte. Niçin? Avucunda yazılır. Çünkü ne? Ansın yok. Çünkü kişinin senin biraz yaşında vakit olmaz mümkün. Mesela ben hadeyden yaşlı travlim. Eğer o niyetim tutar, bu bir tapşırda bir ciddidir. Abi tutalsız tapşırdı. Yazan ben. Mesela sen bugün gidiyorsun mu diyeyim mi? Mesela bir şuraya kızım bekliyor. Mesela kadar giderim. Olan o vakit olanda ödüş olur atarlar. Ne şöyle? Hem son sıra. Siz Şaymiyev bilen uçraşsanız ana nerse aytırdınız? Şeyimi flaşırırsam aytırayım. Çetli vakitte yapamadığımız bizim. Her vakitte dibinde iyi var. 17. İnşallah şu vakti yapamadım. Belki alarmı tüketilene biliyorlar paraları. Belki şu anki kaldırı bizim millet için, halk için belki faydaları kullanır. Kim bilen bir telenan. Yıllar aşılır ansıyım. Ne şöyle sırasım kileyindi. İnşallah şu vakitte. Mesela kine kuz kısıp ne battırıp kine etirge mümkün bulan bir gün dolayım. Все будет хорошо. Şu vakitte ümitlengen iyi bir kapı. Bütün prezidentlere ümitlengen iyi bir hükümetke ümitlengen devlet sayısında nasıl reytede bizge hazır deyip. Lakin Ну, Aminov bir жырлады. Туған тіл деп. yok yara ansıda yarayın değil mi? Var o vakitte ansıda kıyılıp kullanır belki. Әй, ансыда қойып. Ни с того ни сәсе келіп туған тілін жырлаттыңдар, шок қатып юғалып қалmış. Ne şöyle sorular Әйгерім рахмет. Пакетini берсеңіз, я куда-нибудь ұрайын. Жоқ. Сен қайда түсесің? Менде вот шынымен тоже вот бірінші итермелі. Бәтей редакционерлік кадрға мен дейтін пиарщик, бәтей пиар менеджер. Ақша işlerlere керек. Ütübeteyini bütecekte. Olma süremiz. Лекsin. Leksin. Benim en iyi hoşut түгіл. Молодцlar. Rahmet. Рахмет Викторияна. Айтасың ба? Доставка. Rahmet yok size eğitim söylere geçelim. Rahmet. Рахмет. Әне, бұл шундай рахмет. Мукбан деп атала ол, Кореядан келген мукбан видеоға түсіресің ошағанымны. Шундай жанры бар қазір. Evet, kaçtı. Тәтті, әйе. Biz şu janrıga da kırıp gidelim neydi? Біз мұнда бүгін 12 сағатта әлләне жанры бар болашақ. Бұнда қараушылар білмейлердір енді. Мен ит ашамын. Шуан бұл мукбанда ит ашаушы екі кіші. Мен әне білен Alsu. Алсы қойсына башлайсыз. Сен ішлеттен Нәрсе болды бұл. Ну, икісі бір сөз бар, иә. İki ölüş, iki Ю, бірсі болсын, мен ойлағайын бірсі президентский болар дейді, бірсі ондай болар. Әне президентский болсын енді, яры. Обычный. Ошағыз, әйдегіз. Sen ağzın ya. Әмин, бәрәңгілі қысты бой. Hazır kıstı benim adı yok. Kıstı burger. Қысты бұры. İsimler yaptı. Kıratıralar yemeği. Бұл Султан Сафиннің ойлап тұтқан
Исемейді. Zaten Samara ülkesi. Ülkesinden neymiş? Önce Samara'nın ne kadar nişe şu bulan ki ulan ne Kozan'a kelgen kişiler nişedir Men yoksa sana aytам hozir. Men har vaqt aytib kelam, chunki siz Tatariston tatarlari, tatar tilining, tatar muhitining, kulturasining Üzerindeyim. o'zagidan nechik u so'z qara boshdan chiqdi. Gil aytib kelam, men o'zim boshdan chiqdi. Qadrini bilmaysiz. Kadrin Siz ana shunday yashaysiz, u gil bo'lgan sizning uchun. Kadrin Bizning uchun u gil bo'lmagan. Biz ana nechikdir o'zimiz tudirg'atiyiz. Boshqa regionlarda yashagan tatarlar. Shunga uchun u bizning uchun qadrli. Mine şunday kişiler gitsinler hiç ülkelerden değil mi? Tatarca bile durgan, yaxşı bile durgan. Bir geymet ülke bulan bu. şuna Elip gitine başka ülkelerden bizge kelgenler şahırlar. Şu Halit Aktaş, bu bildiğinde bizim Tataristan ceminden değil, Başkırstan'dan da kelgenler. Qayla bu. Arkaya alıyoruz, şu Başkırstan'dan. Udmurtiya'dan. Yok, Şuvaş'tan. Tişirmişsin просто. Şu Başkırstan'dan. Böylesini kendi Ayy. Mine bir şahırlar kelgen, hazır kelmeyi, bizge andi boylık kelmeyi, çünkü biz o territoriyalarda hayat Tatarca ulaşlar siregeye. Hatta yaşayan kişiler ulaşsa, Rusya ulaşsa yazan bildiğimiz şu. O şahır olsa Rusya şahır dolayı, Rus'tunda şahır. Men rus tilida o'ynayman. Tizimli terjima etdim. Rus'tunda ulaşıyor. Ayy. Parayman çünkü. Amin onu amin bilmem dediler onu ulan. Ne kadar kalbin amra. Bizim etik şöyle ederiz. Siz bir ara siz amra. Ya siz yürüyor diyor. Siz yürüyor diyor. Neyse edesiz xalas. O, Batır keldi ana. Bizning kommentator. Kommentator. Yigitlarni oshatmaylar. Ular o'zlari sotib olib oshiradi yigitlar. Bizning shuni kuchli yigitlar. Buldaqlar. Ayy. Bu mesela benim prezident qilmay. Prezident bo'lib o'tishi qo'para. Bu menga sharaf ishning nima bo'yicha? Sekine o'sha pishirgan. Sakina xonim deb aytgan. Sekine xonim. Ayy, rahmat. Alaysa. Sen sen deb deshsam, kishiga xonim, opa deb deshmasam de hurmatim yo'q degan so'z tug'il. Qaranglar, shunday fikr eshitdim. Tatar tilida siz degan so'z bo'lmagan. Bo'lmagan. Bilmadim. Ayy, biz ona Ruslardan kelganda endi bizga siz degan. Ulkan kishilarga Sen u yoqni tugar. Yo'q, nisha o'rislar shu bo'lgan, fransuz tili kirgachdingina ruslarga alar ma biz yashab o'shaganlar. Alik grenati bo'lgan. Hurmat etganchilik qilaversin deb Yo, shunaqa men Tibetda ishlaganda de o'zim ham imi familiya, imi o'shitgan seshirga yeringanlar endi bizning kishida. Men kelib kirdim de men ham tugul. Men nashasto bo'lsa da sulton deb, Ruslan, Aynur deb seshirga yerengan. Ya'ni hurmat etmaydigan so'z tugul. Просто мен uyalıp oturam. Men şiirlerimden bakıyorum. Ben bir yapacağım. Şeyim üzüldüm. Ben ko'rinishing degan. Bir yapsaydım şeyler yapışmasa. Hatto shunda birarsi tamli oshlar deb yozib yuborsa, Ortadan tanıyorsun değil mi? Sizde oshağız bizden bir neydiniz? Şeyleri saklıyoruz. abet vaqtim. Ishga osh. Aslında men statyada bekleyen makaleler deb уже men tercüme etib chiqarganlar. Osh bo'lsin degan Elmira. Rahmat. Bizim bolalar maktabda makalani oyirmaylar ekan. Bolalar. Oysa işini jibirdim. Elimde jibirdim men onu. Makale deb yozganlar. Ne, tatar tilida makaleler deb qo'yganlar. Makalelere girebilinde. Men qo'yib ko'rsatib kirish. Tatar grup strunası var aynı Tatar şebreler lakin onlar Tatar dilin boyundan toyu bitirmeyler bitalar. Onlar mektepte varan mektepten koytan ile aşım diyen sözlerini bilirler değil mi? Hem de kırış sözler var bütün Tatar dilinde şunu anlatır. Nihayet, elbette, hayır deyip ekesin bitin değil mi? Aşım üzerine adam nefsettim ki diyen şöyle korup durarlar. Men sorayım ben hayır nefse diyen söz oynayacaksa. Var min hayır ulaşam diyen manada hayır var değil mi? Eğer hayır sen bilmesen de hayır değil mesela. Ama bir şartta ekip karın cümlelerden. Tutup da etmeye diyeyim. Onların varyantları ettiler. Şöyle diyen söz var. Adin mi öyle diyeyim. Yuvanı kısmalı var. Min derslerinde bozan baz. Yok aşıkmalık adin var. Tutup sürekli sıkıntı yani. Siyamet vakıtı çıktı bir. Yani bu sayıda adin bilmiyoruz. Mesela hayır o hatiya diyen söz bana kaylarım. Mesela şu an eğitim kazanım 8 falan kalan diyelim. İkinci derste şöyle başlayalım. İkinci derste tutunam da hoşumuza.
Tamam. Oy, biz bir daha unuttuk. Kullanmağaçlı. Ya yandılar. Hayır, ni hayır diyen sözler bir üzüm dilimden çıkma var gayet değil mi? Ama onun manası falan da nerse diyen soynuyor nihayet. Nihayet. Nihayet sin de cevap verdin de kısa bir kere. Ondan sonra Allah şu niden logika bilen indi. Наконец-то deyip eytelerinde. Tatar edebiyatına alıp barasın. İyi, de geçten de edebiyat. Sen qo'ysa shoirni yoki qo'ysa avtorini sen qiziqroq olib boraman. Ya zamanlar hazırgi zaman kişilerin alıp barga joylar. Mesela 30 imenini de okuram indi film 30 imeni. Bu avtor bilan shoshani oyda yo'q, men 30 imeni miyvat tugul. Kondalıylar bunda alıp barga dediğim Agar detektivni ismini unutdik biz Osman ne qiziq. Ben nereye ki güzel kız kardeşim? Ye. O da tatarman birinci dedektif eseri. Birden bir. Birden tugün işevi var. Allah'ta da bu birinci dedektif eser olarak kabul edilgen. O Tatar edebiyat turundan şep sıra var benim. Bir gün de ona cevap bir almayı. Biliyor bir onlardan mesela bunu Men özüm mesela utopiyalar uparga yaratamam. Tek bulmazsa yürü. Ayya. Mana Tatar tilinden de utopiyalar var mı? Var tek Adler Timirgani'nin eserleri debate'e getireyim. Eyim Adler Timirgani'nin bir fantastik eserleri var. Lakin benim fantastikini yaratmanı şeptireyim. Ben ekiyetlerini de bulaşakta ekiyet yaratmanın neresi gelip uylasaz. Realist. Bola kişi ekiyet yaratırına teşvik edeyim. Abi mine çocuk kurtarışına koyuyor. Anı jili başta deyip çıkan da. Anı kavga ettiğin ne mi yaşlı sözleri şu an midir yine evirleriyim. Dildara bu salı var. Yani okumasın diye bir şey görüyorum. Ekiyet yaratmayabilirim bile. Uyaplara bağlar ekiyet yaratırlar. Ekiyette korkuttuğu elementleri bağlar yaratmayabilirim. Ne korkunç elementlerini küresini yaratmağını bildim. Ciddi başlayıcı, eline sekip çıkan ondan sonra o burada karşılanıp onu Türk'te cibelgen şimdi niler kopyayım değil mi? Ne şimdi? Şimdi nilerden başlasın ki küresini yedim. Sen fantazin күчтүү булган. Sizge okuyularıyım mı? Эне бизге бир укыйды бир экият инде ул. Yok şunu soruyor, biz şunu soruyordur yok çünkü. Ne işlem soramanlar billahi. Eş dum dostum. Düşünüyorum. Min bitinde sürekli sayamam bu taş tramikani. Kaysın opusunda sürekli min niftistik egat için mikaninde. Bunlar beni çok ayıp bir. Yani şimdi sinemada naf ibetrek bulgan. Yavaş kan ki betam naf bir ibet yutsalan dibinde. Ben kunde soruyorum, kunde soruyorum. Nasıl salam Turkana? Yetinci yedireyim sizge. Salam Turkana bulgan şimdi uzun olda kişilerin olda minne birlerce yani şimdi uzun şey böyle kızık bulurlar şunu yaptılar. No, kubrek şunu soruyorlar. Var şu işin olmaz olasın. Nereye sonra onlarıyla. Şeyi sayamam bir böyle değil mi? Daha kolay. Böyle raşanı Kapkala var. Eferi değil şeyini. Bu anlamayın da hocam. İş kız var bir de sonra falan diyeti. Gel uzun inmeyi bet kızı tip sonra gidelim. Nasıl minme bir dinliğin dedi. Çünkü yürgen hamurlu kullarında sürtmüş enisine yerden geç yürgen diye geç. Ansan min oldu bir tane şeyin kızım şeyin birinci metem eni alsa like in birinci şeyin jüresen kızım metem. Hamurlu kullarında sürtmeyen metem şöyle anak dini kenan metem. Ey iyilikli bala, iyi bakıtlı bulursun senin gibi kendini. Ama yani yerden başkan bala Bakıtlı bula oldu. Min bakıtlı bulan min diye alırsın. Para yok, тоже yaxşı program verelim. Programları bitip koyuyor. Min in eybetli bulan dedi. Neden bulursun kızım bulursun. Güzel Nurihan da eybetli bulanı değil de. Seyde eybetli bulanı neden. Buna şöyle dipti alarga şu ekiyetini sıra tutmuş kapı şireler. Ne Feride'ye şu kız ekiyeti şey. Üç kız ekiyeti. Total kalabalık ekiyeti. Ne benim bizim yaratmadım. Mihan şefte üç kız ekiyeti şu tur Mihan okumağa mı berekiyor? Belki ama hoş değil. Birisi şamağan da insan, ikincisi şamağan. O yüzden hava bulmanı şunlardan. O yüzden hava bulmanı. Hem şulay Lebi babıyla Fidaniye para Instagram'da var. Var şu. Akantlarını yazdım. Akantlarını yazdık. Siz de yazılığız. Bir kızıklı kontent. Ben bugün kırıp karadım. Animatör yaza, kızım yaza, oturmuşsun yaza, etin, indi kublak şiirler, komandiroklarından süjetler Siz müziğiniz alıp barasına, Leyla alıp baran. Bizim alıp param yok. Enige mine 3-4 ta kromatırga kerek. Nime? Una solarga kerek eken şöyle. Eni şöyle tis otup olmayın ne bu yoğunluklarını nime. Eti birine küsettim nime? Bu şu koyda kırıp, uzi yürüngen kalajlar yosarga. Enlen seçtep diredi.
Ansiyete var onda. Telefonda texnologiyalar balalarımızdan onlara para bitindi. Mektepte şöyle. Ayeti boğa kumulu bu işte. Biz anca çıraqta mektepte korkup durmuyoruz. Balalardan soruyoruz. O kayımdan şami ikilerim de bizden ne koysa verse gelip birer rüya. Dinleyin de. Ben batırık bunda bas olsun. Hem alar gadati konuşkayla da oldu ki balalar da düşman kemi. Feride de ne yarım yani telefonu tutup vuruluyor da yine. YouTube kakırıp multikler topkan reklamısını propuskat edip oturuyor. Koyan alıyor. Okurulmaya boşuna. Ko'rgan Şeyde de boşa prospektör yok. Yo, она без всплывать не окошко. Голосование просто есть сюда чего. Я бары билер koya basıra kireydi. bularni aytib Şunu hadi. Şunun hallerin. Evet, sıcak sütümeteyinin ne? Koysa sinha intlisini hoşsa mı? Sirtin Ben mi? büyüklerimden mi yaşıyor? Kabak bilen mi sana? Lektir. Yani. Kabak da var. Tavuk eti de var. Kişiri de var. Ange Kişiri de var. bu kabak şunu isti. Sort isti. O kişiri de var mı? Kabak. Neyse aşağıda şöyle pişireyim özünde. Pişiriyor mu ya? Pişirmez. Yok şu etse tamam da içti. Özgürte kıtırgıya indi. Ya da onun indir rüzgar kırtırgen indirni. İde milyona. Artık total halkın bir tek bırak. İde verenge itte verenge. Yok ben de dur ne bulun tatakın kırısındayım. Anda тоже. Ne Gel bu bir çıkana değiller bizde. Yok bizim var milli aşlarımız bittiğinde annemle Ruslarda milli Ruslardan söyleyeyim. Rus gibi insanlarla bir olup eğitim değil mi? Onların oturuda halalar. Ne? Kurse bilmiyorum o bilmem Rus'un kırmızı Ukrayna. Ukrayna. Вот я шек Tatarski nasyonalni blödüsen. Башкортстанда кудай? Tatarski nasyonalni blödüsen bütün klasta bütün bolalar. Tızıp giteler. Kıstıbı, üç mat, belli iştevinde. Батталова, ру, пропускать сүзен үзегез тәҗрибә итегез харышы. Ничек сүз трасны тәҗрибәче була? biz bit Tercüme ettiğinde пропускать не ответим вообще. Ну без әйтеп пропускать дип. YouTube'da пропускать деген вкладка чыга. Аны тәрҗемә итмәй, пропускать сүзе язылган анда, аңлыйсызмы? Шуңа пропускать bilmeyim аны деген өзі. Дөрестен дә шулай. Пропускать дип Без дә язылган. белмибез. Шунда о дөрестен дә язылган. Инде усырып җибәрергә дигән сүз инде. Усырып җибәрергә. Һәм без Валерьян Yok sinirge yönet işte. Sinir telebizde sağlığı için kimdir kreş dedi. Sinir менен нәрсә сен Yok, diyorsun. синермин. Мусал. Hayır. 3 saat буена biz кешеләрне интегрәбез. Монда баклажан сүзен татарчага ничек тәрҗемә итәләр? Баклажан. Без менә баклажан антикафасында Yani утырабыз. şöyle bakłażan diyen sözün tatarçası yok mu kendi yok? Татарлар баклажан үстермәгән. Üstürmeyen şu. O bir Хәзер эшләбез без аны. biz yine bir yılını üstürdüm yani bir yıl burada da üstürdüm bakłażan. No bakłażan diye üstürdüm şu. Халыклар ру бәлки сезнең тәкъдим бардыр, баклажан ничек татарчага тәрҗемә итәргә. Belki яңа сүз уята барырбыз. Яшеннән дә кемдер матур тәкъдим итәйкән кулым. Шуның бер варианты бар инде. Бер вариант бар, безнең нәрсә яны каплап куям бит, бадымҗан. Belki şulaydır o. Badımcan Türk теленә алган. Badımcan diyen mi? Bilmiyorum şu ne şu an kadar bilmeyene bilir var iken tasarrufunda da. Булмаган. Neyse bu mani değil. Bulmagan. Bu mani kuratında şu. Шуның белән шул әни. Әйе, Сәгать 1. безнең сәгать 1. Şunu tezok gittim ne mi? Әйе. Батырга шулай ук торады. Безнең белән шундый рәхәт, шундый рәхәт. Oturdum yine. Diktor Ahmet kızlar. Безне качырдым сани. Әйе. Ne bu filmin de eğitimge gerek baribir Tatar dünyasından Tatar tili öğrenigizdik yazıp bilenler qaraganda şunday turmuşşan, kişiler qari turgan, hozirgi zamoncha deb aytganda әйберләр shu menimcha maqtovga loyiq. Rahmat sizga, yemi? Diktor Ahmet. Yani kilini şinbə könündə jərləmişə. Əti Yani biz uğruna dikkadegan tavşurunu qaramışa. Dıkadi əmi bir dıkad apşurunda alıp barış oldu. Benim iki kızım alıp para tutan tavşurunu taştılar çok gitti. Ben qaramışa. Yani yeytip yani qara. Bana başka şey etersen deyip. Ay su mekan bana düşürüp ne? Telefonlara düşürüp koyarsan. Ben parayı almayayım bildiğimi hazır mıydım? Dikkat tavşurunu deyip. Nesinin tavşurundan taşlap gittim. Yo kimler bilen bizimle bir köngülü buldu. Hem barıqsa da rahmet. Sizgə бик зур рәхмәт. Hәзер безнең яңа кунагыбыз киреп ята. Гөлнар. Тадам! О, инде матур киенеп килгән. Әзерләнеп килгән. Өйдә кадрга кертмибез без аны слишком матур. Тегеннән генә сөйләрсең. Tabii ilk sürprizini kaldırıp duram, yeme. Anlasın, ayta. Yani Öyle bir şey bulacak mı?
Hammalar ana atılap kişiye. Yarar, al su yarar. Rahmet. Sinkine Asma aşattılar mı? Başbalar iyi. Yakınrak otur, senin motor buzkın bütün kış kursun. İyi. Cemaat bizning Şirat'ta okunak, bizning tur efir devam eder. Hem biz Baklajan kafesinin anti kafesi. Ayran bölmeler var. Peki mesela Şamikan çalışıp gelirsin de ayran bölmeye kirib oturup yaşayıp oturasın. Mana bizning kibik. Hem bizning qonaqlar o'zlari bilan o'zlari tanishtirib, mana o'zing turida so'zlab ketdi. Benim ismim, daha qaramayın değil mi? Benim ismim Gülnaz, men Qozondan. Hozirgi vaqtda ishlayman. Şulay turli charalarda qatnashishga yaratam, ham shul charalar endi meni bunda olib kelgandir. Men fotografiyaga chiqishga yaratam, ham tegilni endi bizning rejissyor Amina Mendiyarova u truppa jeydi. Yoz kuni endi ularning birinchi spektakllari bo'lgan edi. Javdat bilan Zubarjat. Men endi kuz kuni qo'shildim. Biz yoshlar ham tegishsizlar degan spektakl. Yoshlar ham tegishsizlar. Tegishsizlar endi mana bir yil o'ylab bu vaqtda men repetitsiyaga yurdik bu vaqtda. Nostalgiya. Sen nishik o'zi ishchan guruhi bitindaymi? Truppa. Anda nishik kelib kirding, ham sening teatr turmushingda ko'p ulush olaman, nishik sen yaratasizmi, yaratib qo'yasizmi? Anda endi shul tanish qizim Zulayxa Kamalova u yozib jibardi, mana shunday egir bo'lar ekan, sen bilasizmi, nishik sen qatnashmading deb endi menga shundan nishikdir shunday kirib ketdim endi men. Teatrga bek Anda qarovchi kirishi degas, o'lish kishi. Lekin anlarisi. Mana shunisi shu. Degan men birinchi topqir shulay intervyu beraman. O'zim yoqdaman kameraga yozirga. Nimada ikki realность. Sen bir yoqdan играешь на публику, endi bir yoqdan o'zing bunda aralashasan. Yaxshi bo'lib ko'rinar, aytashasan. Вот, teatrdan yarataman endi eng yaratgan u Kamal teatri. Anda shu butun Karif teatridan mana hozir bir ulashdi. Тоже qiziq. Centuriya Nubay ko'proq Kamalga yuraman endi. So'rov bor edi seni unutildi. Siz nenda teatrlarga yurasiz? Yozig'iz. So'nggi qaragan spektaklim nima? Так. So'nggi qaragan mana esda qolgan spektakl Olda Bo'lsaydirda Kamal teatrida Biyu Pariye. Mana mening yaratgan spektakllarida tinakirdi. U bir yoqdan g'adiy mana shuni jingil qoralattirgan. Lekin shu vaqtdan da nechikdir o'zinchalikli. Mana shu begishanda zamonchalik endi. Ham shu havaskorlar truppasini yozib, Да, bo'ldi men tega yo'qman. Aytdim endi. Undan chiqtir niras oshib ketmadim. Endi bizning anda shulay Karif teatrining artisti bizda sahna tili deb aytibmiz, shuni yuratdi endi. Biz birinchi Zangarshilda spektaklda qatnashdim. Kimni o'ynadim? Bulat. Yo'q, o'g'na Kamal teatrindan bir Laysan Rahimov o'ynaydi, bek yaxshi o'ynaydi. Tega 3-chi qator shuni o'ynadim. Mening тоже tatar teatr bilan eng birinchi xatirim. Istaligim, u Zangarshil. Birinchi teatr to'g'rimi? Yo'q, qo'ya. Aligida boyog'i Asakay rayoni Sultonqul bo'lib, bizga nimadir teatr gastrolga kelgan, ham ular turli spektakllardan uzib ko'rsatganlar, ham eng istab qolgani u bir yoshgina qiz o'tirdi-da sahna o'rtasida. Yashabistay! Boshladi. Mana shu mening tatar teatri bilan birinchi tanishuvim shu bo'ldi. Men birinchi teatrni juda istab qolgan shu TVdan qoladi. Otam boshqa teatrga. Shu tegishlarda da aning bir o'ziga bo'ldi endi Biberoda. Oygan Abdurahmonov o'ynadi. Sen qaradingmi? Tegishsizlarni. Aktyor yurtida qo'ygan sizlarni. Yo'q, qaramadim. Shunday qiziqqina ishlarni bir qaramadim. Men kelganim qarorga biz nechikdir zalda o'tirdik, ular sahnada da o'ynadi, zal ichida da o'ynadi. Men tega anda chiqib tribunaga narsa bilandir berib, oyim siyladi bo'g'ay, kimdir siyladi. Men prям yaqinda o'tiradim, menga tikiriklar shishadi. Yo'q, men Kachasskiy teatrda bir aktyor o'ynaganim bilan u tikiriklar o'ynay ekan endi. Bütün aktyorlar bosmayman yanına. Anqora qo'sh siyishadi. O'rtadan yunlar Turkiyada. Şansa qiziq biz hozir tega sharada ishlamayapmiz. Menda biz bir necha
Yok inде biz bitti barган шала шалага. Ос шарга. Тан тогын булган шарага. Безнең Her şembe biz jilabız Tibet'eydi. Anda biz Tatarça orlaşabız, oyunlar oynayırız, yakin da diskussiyalar kirgeliybiz. Ne soňra şarşda biz işe öňeydik. Biz Hadi bizim ilk kişi parayı. Türlük vaqtda türlü şeydi. Kimdir kuşlar, kimdir kuşulmay. Aha. Aha. Valerian. Yok, sen okuma. Sen turda yazımlar da bakar. Sıralar bu sabır nazar, kısaca yaza başlasaz yarı. Yigiti yok bilmezden. Aktivnim. Yok degandan aytib ketayman. Kecha billa bormi? Çok güresin. birinchi chora o'tdingda kecha hozir bit Qozonda ko'p choralar bor, tatar choralar odamni bilirga nima kerak, tegizlarga kerak. Ham kecha odamlar bilan havolar degan proyektning bir kishi o'zib ketdi, bir qiziqli. Aning yetakchilari, uyushtiruvchilari shu Renat Islamov bilan Elvina Najipova bir qiziq o'tdi. Mana shunday agar siz yo'lda tugul ekan, yeysa, umuman shu tatar choralari izlaysiz ekan, rahmat egasiz. Öğrenmeyen yigitler kerak. To'xtali, yigitlar Biz oshxonaga pishirdik. Ham biz уже bo'linib keldik. 9 qiz, 9 malay degan Bu video уже bitmiş. Dom 2. Ayda masala aytamiz. 9 yaş yigit, ham 9 yaş qiz birga yig'anar. Adam havo. Sen hozir tarjima aytib jirsan. Salatlik şey. Yo'q, bir qizig'i shunday, kulturni deydi degan mana. Endi Matır. Şeyni O'ynab bermadilar. Ne so'radingiz, ne so'radingiz? Bizning eng qiziqli shular, biz o'zi produktlar olib keldik-da, ham menimcha u iziskinniy kuxnyada g'avqadiy birlardan biz rizqlar yasadik. Shu masalan, neni shirindirini pishgan kelish duxovkada qizdirib, u bollanib, nega jemishga shadi. Ham ikkinchi rizq u slayonli testodan bir bilan tovuq, qamir. Ham endi sherbet. To'xta. Nishlab olasiz? Milliy rizqlar pishirmadingiz. Biz milliy O'zingiz saradingiz nasib pishirdi? Yo'q, bizning shef-povar bo'ldi, Rustam Xo'jahmetov, Tantana restoranining shef-povari, u endi mana o'zi shlay soylab, shayton demekdi. Uni milliy yog'idan Yok, men bir de kuyun oyunda bulgan bir restoranda bizim Tatar kuchnyasi deb endi shivaralar bizga endi yangi jadidi aşamaklar. Biz buni qo'yib qoling da, buni bir tatarchilig'i bor. Butunday yo'q. Buni tatar kishisi pishirgan. Tatar kishisi o'stirgan tovuq etini. Mana tushundim. Bunchalik tatar so'lmasin deb aytdilar. Bir tatar kuxnyasida eshiktir o'sirgan deyish bir ish pishmoqni oshab bo'ldi. Shunga ko'ra Tibetay kafesi. Bu bir so'z reklama. Tibetayda kelib osha olasiz. Duo qila turgan bo'lmalar da bor. Nima tuqrashin. Shunga ko'ra sizga qiziq bo'lsa. Hozir biz baklajan antik kafesida. Уже manda alan antik kafening yetakchisi manda. U kutib o'tira. Raspevka. Bo'sh vaqt bo'lganda men kirib shivirman deydi. Shunga ko'ra bek motor yosh yigit. Uylanmagan. Uylanmaymi? Sen aytgan. Bu topgan kimizda? Yo'q, anda shunday u shunday yil yaqindan qaytgan kishi qora tenli hozirmi? Men yardım qilgan yigitlarni oq bo'lsin. Sen taunda fotografiya bilan shug'ullanasiz. fotografiya shulay tatar choralarga qatnashuv tilagidan keldi u. Bizning Qozonda endi tatarcha fotoklub bor, Kerespot degan, ani Inja Sadikova uyushtirashuning 2 kursida endi men qatnashdim. Shunda bizga praktika yo'qini berdilar, endi ham endi ijodiy yoqdan da biz mana so'nggi kursda endi nilarni shoirlarni tushirdik, chunki negadir yulduz tugul endi men yaratmayman so'zni, jirchilarni tanilgan kishilarni ularni tushiralar, ular butun joyda bor. Ana qamlar shu tatar shoirlari, ularni bilmaymiz endi biz. Shu nisbatan Rayla opa bizning inji bilan birga shunday kurs uyushtirdi. Ham Tatkult Fest bo'ldi misol avgustda biz tushirgan portretlar Kreml kirmanining ishida Sendika monarxiyasida bo'ldi. Men yozishlarni tushirdim.
Yazışı Dom Yazışılar Birliğinde yetekçisi. Hani gitti уже. Rami Seymet, Yıldız, Elinur Şahircan, Rüzel Muhammedcanov, Muhammedcan. Yaşlarını hem oğlanlar. Noğalar da şunun kadar tırmına oşuk. Var indi dereceleri var bütün. Siz kim deyip tutmadılar indi. Rahatlanıp oşulup o'zlari da buluşup bulay çekmeken deb bilmiyorum. Qara bizning tatar shoirlari tege qizil jip bilan borayim bizning 3 soatda. Gül tatar shoirlari turibdi. Yine yazılar. Kelayli. Danilov ekan. Danilov yaşlarında reis. Ay, точно. Точно. Inde biladiğim ana. Ay, intilayım. Тоже bek oşuk abıyım. Ova yaşında yaşında. Ulaylar artist bo'lganmasa aktyor. Ay, yani mana energetikasi bilan qo'shib turadi. Mana anda yaratamaydi kishilarni. Sen nindi fotolar tushirga yaratasың? Peyzajmi, No ko'proq men hozir fotodan chiqib video men ko'proq foto video desam videoni yaratam shekil videoda anda hozirgi zamonlarda endi u videoga boram mana ham videoda tushirganda sen ixlos momentlarni ko'rib olasan fotodan naigrini bo'la olayin yosalma anaqa videoga tushirganda masalan shu love story bo'lsa yigit bilan qiz bilan nechta yigitning qarashi qizning qarashi nikohlarda mana chin ko'ngildan shunday Yok kızışın hatta video kuşu bir tane kubrak bilirler ki montajlauda kremında videonun düşürmesini ne çünkü montajlısın da. Tübetayning damda bek motor videosi chiqdi. videosi. Musical. Tübetayning müzikonda bile düşürge iki gün düşürdük. Sen o'zing yetishmayapsan. Nima aytdi senin yüzün tanış şuna kadar ne kadar var dedi. Seyir bulaşak dedi. Çünkü sen anda işleyen bulatırıp oynaysan rolünü yumuştur ki şey inersin. Ne tanılgan bu da Barken yine bir yigittir. rolikka tushmayapman. Владимир, конечно, биг шос келейdi. Bekene? Çok önemli fotosesi o. Намекать Ne derecede У bilgi? меня Гульнас шия опросларында, güzel опрослары. Кім düşesi келе фотосессия? Я хочу, я очень хочу. Bir kune chaqirib Yok, asbiler ya. Ben kütüp oturam. Ya, güzel selam. Qorayım ki yalnız mı? Yok. narsa kirib qarab, Bir saatdan sonra. o'zingiz bilan qarab o'tirmay, do'stlaringizni bilan chaqiramiz. Kişilerimde oturanda şunu siz ütleri ya. Sen avurmayı biz mesajırge. Yo'q endi, uni nechik deb aytdim, baribir kelasizmi bekingda sizlar aybrim bo'lsa silaysan endi uni. Foto siladim, teatr siladim, sağ olun. Yok biz bir tabi sorular bir alabız yani. Ben sonra kino, qaysi kinoga borgan endi. Jokerga. O da mesela bek psixologический og'ir film u syujet bo'yi nitib boradi u. Gero o'zgarib bor deymi? Zerknetga неудачник qo'yadi. Nomna u bek og'ir menimcha. Bu ayta masalan turmushda da endi og'ir ko'proq yaxshiliklar da bor endi og'irliklar da chiqtir shul teatrga borib, kinoga borib yo'l aytasi keladi. Ammo u sen tag'in uylandira turgan ayol bo'ldi-da, chiqtiribni og'ir ol. Psixologический hamul hozirgi dunyoda bo'lgan kultni ko'rsatadi. Sen neudачник. Biz anda sizdik, men shuni shok qildim, sen Jokerga borgan deb umid etdingmi? Chunki shundan tamna u Jokerni qaraylar-da, u giroyni, anti-giroyni yarata boshlaylar. Yani o momentda menga bir qatı o'xshamadi. Bu kino menga albatta Yo'q, именно mana shunday moment o'xshamadi. No, bek Sifatli kino, bek matruynadi, aktyorni qarab endi qonib o'tirasan, nechun ma'lumotlar deb o'ynay, shunday kuchli deb. Ana endi biz ulug' kishilar, ulug' deb endi baribir aqlli. Masalan yoshlar, ana bitin baribir boshqa turli interpretatsiyasilar, o'zlarini giroy deb yozsalar-da. No, brigada bilan shunday hal bo'lgan. Bütün yaş o'smirlar belly за все отвечаем вместе deb yurganlar. No, bitin de bizim jamoatchilikdagi kela deb mas'ul topdi. Kimdir kerak, kimdir ortidan borga kerak, kishining o'zining aqli Hiç jetmaydi endi. Ay, aqlli kishi o'zining yo'li bo'yicha boradi. Kim masalan endi Bizning bugun bütün kelgan qo'noqlar o'zini yashab keladi.
Yok. Biz kütüp oturamiz. Өзінің нинди райондан, нинди ауылдан икән сөйләп узлар әйдәсеңдер. Мен Гдас, мен Казандан. Сен Казанда автобуста. Мен Казанда туылдым. Һәм иң яраткан сорауларның берсе ул Син татар. сен каян татарча беләсең? Ул башта мен кичә бу репетиция ясадым инде бу сорауга. Ул бит Әзерленіп кигән. ул нәрсә дип әйтәм, ул минемчә башта кызык сорау иде. Мәктәптә йөрисең инде университетка килгәч, таныша башлагач, менә сорыйлар, син каян татар телен беләсең? Син шундай Югалып каласың. нинди сорау инде ул теге татар булып та татар телен белмәгәч, нинди кеше инде син? Дип уйлыйм. Дип уйлыйм, чаптыр Казан татарлары. Казан бит инде шул. Ул гаиләдән килә. Мәктәптә татар теле өйрән. Мәктәп, бала-чага, КФУ, филология татарская. Син татар фактан. Әсәкәйләр тигәндәр. Тахир абый сине дә укыттымы? Юк, Тахир абый безнең Әлфия Паша укытырны. Безнең филология беренче ел, алар нидән КФУдан үстән төшкәннәр я. Монда сен сырыйлар име, нинди фотоаппарат сезнең? Минем алып килдем инде Альфа Sony Alpha 58, ул полупрофессиональный һәм инде аның ни бар? Портретнига. Шул минем ни группада бар, Инстаграмда әле ул. Әйдә язып куеп. Башла яңагына. Yoxdan xatırlayım seninkini. Yox, xatırlayım. Алсы минем 2 бит. Sen atletki. Миңа тегесенә дә кирәк, миңа 400 подписчиклар кирәк. Kim aytdı anda sonuna? 400'den. Юк, миңа 10 кеше кирәк. Үземнең тегән максатым хәзер бу. O maqsadlar qo'ygan. Tracker kerak bo'lar edi. Yaxshi bo'lar edi. Ha, tracker plani bular. Har сөйлегенimizga. Белмәс мали. Mali kitlar bir iyi ismi. Бу кысмында Язылыгы сезгә фотосессия кирәк булса, әгәр дә видео кирәк булса, видео мен как раз мәсәлән яшь егет, яшь егет белән кыз булса, бушка видео төшерәсе килә, лав стори тип үземә инде тәҗрибә. егет добра. Benim yigitim var, конечно. Ни на что не. Сине шакырмыйлар. Beni çağırmıyorlar. Kütüp oturam. İyi. Planlar barısında da. Siz язабы гайбы. İlmir ise planlar barısında da kirek. О, Эльмира безне караган өчен рәхмәт сиңа. Кара, шәп диме? Бу нәйлә мин әйтәм, нидә таныш йөз дип торам. Böyle deyken. Bu bilgisini ne yazasın sen? Тек командайма. Sen sizkigen uçtuydu bu işte. Kozan kızı iken senin mi? Yoksa ita fakta okudun. Hiç 11. derste mi? Yo, без күчтек как раз, как Камал театр каршысында. Birinci yıl çok hayker yerinde yol. Мен sen şey yaşa, sen bir korkuluş. Америкада туган как раз. Tebrikliyiz. Көтүбәтәйдән пага китмәдек. Ну, теге группада яранда. Biz benimle birlikte tübedeydi işleyiyor bizde. Bir komanda, bir kompanya. Sen barası mısın irtege bizden uyum bola, Lego oyunu? Yo, мен бит ул төркемнән чыктым. Ну, бер түбәтәй турында Söz kırgan iken. әйе. Бик не очень позитивный әйтсәң дә. Bu. Ben aksiyonu bilgen Түбәтәй чыккачта бездә кассирлар бөтен кешеләр татарча сөйләшә дип безгә килеп рәхәтләнеп татарча сөйләшерсез дип реклама белән чыкты бит инде ул. Ләкин күп очракта кассирлар татарча белмиләр һәм күбесе татарча белмәгән кешеләр нишләптер Бауман урамында эшләйләр. Ләкин Бауман урамында бар иде. Безнең кунагыбыз Гөлназ, ул минем белән гел татарча сөйләшәдер. Менә рәхмәт. Bunu sen işten öte olasın indi işten. Niye şulay? Niye tatарча bilmeyenler bilmiyorlar? Күп шарттар. Татарлармы? Юк, мен без нигә кассада эшләүчеләр. Аның бәлки кайберләре башка милләт вәкилләре шуңа күрә белмиләрдер. Аблай Күбестанда минем белән татарча сөйләшә. Юк, анда шуннан да теге бер кеше булырга мөмкин ул име. Ул сменада бер кеше урыс телен. Һәм миңа эләгә. Юк, бөтенләй
Tatarşan şişten kışı bulsa ama elbette hazır Gülnaz kile. Yoksa şahiden şokurtarız. Gülnaz atla derle. Gidip gidiyor. Bulat Şemine bilasizmi siz? Aynen. Onda bir kelgende şulay video rolik çilgende indi. Min tatar sizleşem aldığından. İmiştir ki Bulat Şemin'in videonu kurmayamsız. İmiştir ki o Finlandiya'dan gelen tatar. O tatar tilini bile hem fin tilini bile imiştir ki indi. Şu an kule bularga kilip Tatarşan şiştirgen. Lekin Gülnaz var. bildi. İyi Gülnaz koymamızı çevirdi. Min de bir fin tatara dedi. Amin ben bugün aslında İki şifim güne koyalım bir Finlandiya'dan. Şu an şuna dün şiimun da Finlandiya'dan Kozan'da kaçıyor işlerge. Zaten de KFC bitinde yakında şunda da bir yetin kilidi de bulayta mına de halalini de itinde de tübete götürdü. Ben şunu söyledim çok kattır deyinde. Şada bilek kişi. Kanale koyayım var. Ay o bit oldara ile halal din totarşama dip halal ne din. Şu kızarıyla. Finlandiya degenden Finlandiyada bo'lgan dedim. Lakin bizga Finlandiyadan kelgan opaylarim keldi. Finlandiyada yashovchi, chunki bizning Tibetdan da ijirlar fin tatarlarining ijirlari. Ay. Hamma opaylarim kirib chiqdi-da, mana bu qo'yan endi ijir deb shoy sirab ketdilar. Ular aksentlari baribir azrak. Endi bu Oftanştagı dialekte var bitinde. Başka dialekt. Şu an krem Finlandiya tim bolje var şimdi. Bu ne falan. Şimdi bizim Aksin. Men Yo. Ruscha söylaganda aksent bormi? Aksent. şunu. Ne adı bileytiler. Şimdi Rusça işlerkende zekin aksantam var. Benim aksantam onda. Suzib söylashadi. Yok, не bitişmişim. Наоборот. O kadar. Tüy almış oğlan. Ne, sen bilesizmi ne için şulay söylashasın? Чтобы seni YouTube'da ускоренный просмотр Para bulmayı beni ускоренный просмотр. Bugün tim böyle para bulmuyor. Biz bugün kabrim kur efirde. Bu narsa sonlar insanlar vaqt mi? Saat yarım. 12 Saat sesine oturan kişi. Mine kitap okumaya kızmısın? Ay. Hozir mening bir kitabim bor. U Tatarcha bo'lsa shirinlar kitobi endi Hasan Tufanning ham mening Onda ne yapıyorum? İsmini iştiredir biz. Amramat Nabayevning ana kitobi yo'q menda. Tug'an kunga bo'laktasiz kelsa rahmat degan. Bir okunası tuan. Seshanba kuni hammani kontaktida bek yaxshi turkumi bor. Ruscha aytganda Konstantin Stanislavskiyning работа aktyori rolimizni mana shuni. Hozir o'qiysizmi? Mana sen bu ishni davom ettirayapsizmi? Yo'q, men shu Tatarcha Ruscha so'zlaganda mening aksentim bor. Shu aksentni bitirib ham Ruschada endi mana ayttirgan yo'qmi? Ruschada fikr yurituvimni yaxshitirishga tilov nisbatidan rus kitobi o'qiyman. Ne, Stanislavskiyni saylamasın. Chunki narsa desang-da, yarar endi. Narsa desang-da, ketdi endi mayli. Narsa ishlayapmikan deb Gulnaz qo'yib ketdi. Baribir Tatarcha yashab bo'ladi. 25 yoshga qadar yashadim endi deysan, o yashab bo'ladi Tatarchada, Qozonda o'qib, bilim olib, ish ishlab ham baribir endi tatarlar bilan tugab endi boshqa millatlarda bor. Rus tilida izlab tushmoqqa kerak. Chunki kerak endi u. Nima problemasi nima? Ne mesela Kabul'da yaşayan Tatarlar. Tatar dili kursları başlıyorlar. Tatar dili bilesizler. Kabulda yaşayan Tatarlar. Bilmiyorum Afganlar var. Yok Afganlar var. Afganlar da bileyim. Kimden Afganlar girmesinden de. Anda varsa Tatarlar. Vardır Tatar dili kursları açmış. Bana böyle şey. Barıp koyarlar gerek bana. Немного bizga 10 kishida много. Mana siz qoraysiz bizni. Sen shin kun aytganda men olib boram turli bitlarni Instagramda. Mening bir klientim bor, zaказчигim. U aytadi: "Oy, 100 kishigina like qo'ygan. Oy, 100 kishigina 100 kishini o'tirib qo'ymaydan qo'rishma. Bir o'g'il. Buni 10 kishida, 12 kishida u bilan men shu meni kishi oldimdan eshik siy boshlasa, siz o'tirsangiz men qo'shilaman. Men уже yo'g'olib qolib tutulib. Hamma sizni ko'rmish vaqtida ishlar.
Әле бит мындай бер кемдә булган юк эме татарларда бу да бик зур. Biz юктыр дип уйлыйбыз инде. 12 saat yok indi. Sen indirip turistler bulgandır indi. Şer 4 saatlik kine. Концертларда бу карауда. Konsertler 12 saat var. Biz 12 saat boyunca сөйлей алабыз. Әйдә, блиц сорауларга күчик. Öyle küçük Безнең һәр бер кунакка без 5 сорау бирәбез. Беренче сорау: телевизормы, ютубмы? YouTube'da. Һәм ни өчен? Чөнки телевизорда анда барыбер определенный кинолар бар, тапшырулар, а YouTube'да син үзеңә нәрсә эшләй инде, шуны язасың. Үзең сөйләп аласың. Телевизор карарга кирәк түгел инде, анда барыр җүнләй бер юк инде. Шул мәсәлән, чәй эчкәндә куясың да инде, беренче каналда нәрсәндә, тегә икенче каналда Яра спорт инде. Yok aşkan sayını travlar indi barikada yanında mujiklar, ime kostümden galstuktan. Bir-birisine okralar. Senin hiç kanal okşayın daha okra bastırıyor. Nişisin o okra da okra. Antik tam kuşesin de anda уже indir istirik jidi bala tapar. Anda polis. Sonrası kuşesin de anda 25 yigit kız indir Бозаларга. Doğum daha otura. Aşağılık şeyler. Aynen aşağılık şeyler. Bizden vaqtda alay bulmagan. Korkmaşa şeyleri var. Киләсе сорау: кыстыбыймы, эш пешмакмы? Кыстыбый. Ни өчен? Юк итсез. Ул минимализмга якын. Мин минимализмны придерживаться итәм инде. Җиңел аны ясарга да җиңел. Мәсәлән, эш пешмакасымы мен кыстыбый ясыймы, мен кыстыбый ясыйм. Рәхмәт. Киләсе сорау: авылмы, шәһәрме? Уйланы яртыга бүлерем, чөнки мәсәлән, никадәр Казанны яратмасаң да, барыбер монда тиге узак торсаң, ул бит монда шау-шу, кайдыр чыгып китәсе килә. Шул авылга кайтып, монда мунча кереп, барыбер ял итеп кайтып, инде Казанга сагынып кайтасың. Шуңа күрә 50-гә 50. Tek şey mi? Bunda cevap verenler yok yani. No bizim de iş kişi. Belki de anka mesaj gönderiyor. Келесі сұрау: шалтыратума, сообщение yazımı? Сообщение язудар, чөнки ул тагын шул психологиягә бәйле теге. Шылтыратырга куркабыз без. Мин әйтергә кирәк. Мин куркам. Cemil, sen bizni korasan selam. Biz bugün Cemil'in bir oyununda bulduk. Biz onu kurgan ol Moskva'da. Onun bir kızıklı oyunu var. Psixologiyaga bəyli. Hem olanda bizni öğretti min dip söylerge. Çünkü biz öğrengen biz siz dip min dip söylerge. Мен да таныш психологтан турында әйткән. Şonkla Sen ağır indi sinen işte Шалтыратырга. Oynaganda o ezekini öğrenip gitti de şu idris etirge alsan ras. Gitti de biz siz dip söyleşe başlagan. Hazır değil mi? Tuttun sen özünü. Сообщение язырга җайлырак, бер яктан анда син сөйләшмисең, кеше белән аралашмыйсың, монда язның да тисенә, и всё. Шылтырату кирәк, чөнки ул сине зона комфортыдан чыгара. А телефон ул шулай кала инде, сообщение. Yok söz. Бишенче сұрау: син Шәймиев белән очрашсаң, аңа нәрсә әйтер идең? Bilmem. Ayında isemsiz. Nece eğitirsin? Min Timur Şeripovich diyelim mi? İli Min Timur Efendi mi? İli Min Timur Babay mı? İli Min Timur Ağabey mı? İndi deşireysin. Bunda akitmeler oyundalar. Anda Karabaş'a geçirken oldu duramı koyuyorsun. Mena çektir bütün kişi tege үзüme şunday принцип белән яшим. Минем өчен bütün кеше бер. Теге улы гына кеше түгел, менә известный кеше булса да, ул минем белән гади итеп яшәм, мин аны гади кеше дип күрәм. Шуңа күрә теге кешегә дә шуны әйтәм. Мәсәлән, хәзерләп китәм инде. Шул мәсәлән театрга килдем ди, Камал театрына, инде хәл күзәтәбез, монда утырып тора да инде әбиләрем, ай, кара бу бит теге, бу бит теге, бу бит теге. Обычный кеше бит инде, гади кеше. Үтә дә китә инде шул мәсәлән, шуңа күрә апа белән біз тоже нитәбез, әзрәк подшучивая, о, кара мәсәлән, бу теге известный теге сантехник, или о, кара бу теге доктор. Шул әгәр бит инде алайма хезмәт. Шуңа күрә монда әйткәч, теге сорауда әле юк аңа, шул Минтимер Шәрипович диясең инде. Yok, инде бу опять Минтимер Шәрипович. Bizga наконец-то ответил.
Просто мен Тимура дейсің. Екі шоқлап аласың. Мен яратты кіші құшақларға. Зона комфорт. Ау сен былай айтып барса. Öyle baba selam bir birim. Ләкин сұрауыңызны Сургут әфәнде русша оқиды. А есть еще где-нибудь, чтобы 3 девушки вели стрим? Я не встречал. Вы настоящие патриотки Татарстана, и у вас большое будущее. Пару раз проведете на безлюдье, а потом как выстрелит, и будет больше, чем у Навального. Чтобы проблем не было больше. Рахмет сізге бик зор, бізді қарағаныңыз үшін де бик зор. Сургутқа сәлем, анда қазір бек салқын, қор, мен тоныш қызым ешені шолудан шында кетті, келуге шығып Сургутқа медем. Құдайым, керек емесің, а? Сургуттағы мен татар кішілер бек көпеймі? Мен татар, ол бірінде Бірліктен бірге жүргендер. Size videonu qaradım men. Рахмет. Sonrasın. Көрдіңіз ме, біз нешік біздің видеоны бітік шық қуарды. Біз қонақларына ғылма нешік шақырдық. Мен yazғанlar бірде директқа. Сізге нешіктерге болады тур эфир жазғандар енді. Міне шулай. Біріншіден татар тіл шоуларын құрарға керек. Şaralarda qatnaşırız. Келгісі шешемді, біздің шешемді. Қосында бұл сағызын деп бәтті. Сургуттан Қосанға күшіп келсезде бұл. Дешерге. Тюменская область. Тюмень лучший город земли. Қосында бұл атыр шой әйтелерін енді. Түмен мен бик ұшады. Име? Міне осы біздің бик көп ереш Ресейде. 49 шақарда. 49 шақарда болған кіші шынасың? Şanam. Фотоаппаратым болса, фотография түші берсен. Или blog alıp barsam. Мен блог алып барам. Яндекс.Дзенда yok. Мен бит yazушы журналист. Мен даже оқысам болады. Яндекс.Дзендан неше тауып боласың, жазып қойын кішілерге. Где Хафиз? Менің Хэштегі бар. танылып барғаны хэштег бар. Где Хафиз? Міне барбір сен бұл кітапны сен артистлар үшін жазылған кітапны оқисың қазір. Міне мәселен кіші енді әдебиетіні бүтініне білмейді олар тілінде. Сен айтасың, міне бұл кітапны сен оқырға керек дейді. Осы кітапны айтырын. Нешеге бұл кітапны оқымағансың? Оқырға керек дейді. Осы кітапны айтырын. No, qılğalı ne deyirəm qıssayısı. Lakin o ağır. Бик ауыр. No, qarab, başta hekayetlerden başlarım da. Bütün kızlarının bir nesinde Qissa Yusuf bo'lgan ish bo'lgan edi. Menda Qissa Yusuf. Işanmazsınız mı? Hamne kızlar. Kız əzir uşaq, kız əzir. Ağlamazsınız. Şol ne, mesela nişançı bit, nişançı strakadek, şulay тоже etkenler mesela. Gadani yaramıydı, gadani tugul oldu dige. Şulay vakit uzdurganlar gibi. Kızıq etken. Kızıq etkenler. Normal teaser bulman. Кино yok, internet yok, YouTube. Qorangı, tüş. Elektr yok. Elektrik. Günden yok da yok. Летом поедем к вам в Казань, где кнопка деньги отправлять. Біздің кнопка где отправлять. Менің инстаграмға кіргізді, мен директқа жазылсын, сізге жіберем. Мұнда бұлдырып алмады, шоң көре мен өзім Әне бұлдыр алмады. Ссылка жіберіп болмай. Блокируют, ссылка жіберді. Мәгіз Ссылкабыз бар. Ирин Мәгіз. Ирин Мәгіз әйе. Лейләнің инстаграмына кірігіз, біріншіден жазылығыз, екіншіден ақша жіберіңіз. Рахмет Юсур. Андай тәқдимлер үшін біз бик шат. Біз әлбәттә бұл эфирны аның үшін уздырмыз, үткәрміз, ләкин бұл біздің үшін яхшы мотивация булыр. Гомән безнең андый фикер дә юк иде. Теге беренче кеше язмаса, менә хәзер түбәтәйдә мин экология буенча бер идея кертем инде кимитргә пластикны кимитргә кертем идеяны. Шундый ризалык иттеләр инде Султан да, Рустам да, Айнур да ярыялар мине тыңладылар. Хәзер укыршыклары булмаячак пластик име. И безгә беренче сүз итеп яздылар. Ага, сэкономить решили дип яздылар. Шунасына, мен башка да килмәде. Бу акчаны бер яктан инде без экономия Султан Рустам һәм ойнап ашкан бугай. Мен дә уйламыйм алай дип, бизнесмен кешеләр уйлаган мөмкин. Вот, шуңа күрә шул. Yanağından bir şey olsun orada. Әйдәп тиз үзәү. Казанда син Казанны бик яхшы беләсең, монда туганнан бирле яшисең. Казанның иң яраткан урыны нинди синең өчен?
Ул нигә бәйле, настрой кәйфкә бәйле. Мәсәлән, уйланасы килә икән шул кабан ягына төшәргә. Классик музыка тыңлап, мәсәлән, опера балет театрына таба төшсәң, анда менә биналар да шундай атмосферный инде, илһамланып. Ынкытсыга таба инде син. Ай, өстән менә корстымнан астап тага. Карл Маркс. Карл Маркс. Атмосфера карап, чөнки Казан ул менә төрле. Монда мәсәлән без үзәктә мондаймы? Теге яңа җиргә барсак инде анда баксынрак, шундыйрак, анда инде башка тормыш. Өзрәк көн жуп почет качып. Анда кайфың булмый син шул пачарга. Юк, юга бер тапкыр легергә магу жуп почет каймыш. Тем монда бит шәһәр, монда да Казан. Но анда үзеңне Казанда икән хис итмисеңме? Гомумән яңа кварталларда любой шәһәр булырга мөмкин анда. Шул табиәт. Шул табиәт. Шуңа күрә мин Азияны якларын бик яратып бетермим. Монда кеше безне сез кашан сиеп киләсез дип. Ләйлә берничә тапкыр чыкты. Сез кайгырмагыз. Ул эшне эшләү Шуңа бик күрә озак без түгел. монда икебез Бик кыен да түгел. Пластик урынына нәрсә булыр? Булмый бөтенләй. Ну, бит кружкаларның өстендә пластик бар иде. Сотка китерәсездер. Шул пластикларны юк итеп. Кружкасы калар. Әгәр сән кирәк булса икән, Аны сорап алып була. Гөлназга киләсез дә, Гөлназ сөйләде. Мин эшләсәм, кофе микста да шунда аерым тора, аласың да киләсең, аласың. Синнән тора. Кирәк икән, уйламыйсың икән син табигать турында. Аласың инде. Пакетларны да экономитрия кирәк. Ой, алмаса кирәк. менә мондый пакетларда бик экологичный бит. Кагазда бөтенләй логичный бер түгел. Сен хәзер киттек инде бу сорауга, яра мин яткан тема булды бу. Кагаз нәрсәләр, нимә? Үзең кагаз нәрсәләр көрән ташладың. Археологлар гәҗитләрне табалармы? Ничә еллар кенә бер кагаз табалар. Кагазда ширми, дуслар. Мин аны әйтүем түгел. Кагазны ясар өчен бит күпме су, күпме агач. Яра аны кагазны переработка биреп була нәрсә. Чек кагаздарын чек. Буларны бөтенләй биреп булмый. Булар биреп булмый. Ой, уже сез шүпке. Яндыру да бит атмосферага CO2-ны җибәрә. Димәк, син шүп яндыру заводына каршы. Каршы. Нәрсә эшләргә кирәксең? Булдырмаска бер әйберне, одноразовый әйберне булдырмаска. Бер үзең белән йөртергә стаканчик. Үстә дә biraz стаканчик кызны. Осухан туташ. Кешенең стаканчыгы бар. Шулай йөрергә кирәк. Үзәк кенә уйларга башымда. Мин дә әби, мәсәлән, өйрәнмәгәннәре күп вакытта кеше өйрәнмәгән инде алай булырга мөмкин дип уйламыйлар да алар. Шул Балида яшәгән халыклар, Һиндстанда яшәгән халыклар. Алар өйрәнгәндә яфрактан гына ашарга. Яфрак чыкты да ул шири. Хәзер пластиктан ашыйлар да, нәкъ шулай ташыйлар. Башларына да килми ул. Җыялар шүпләре. Нарсын без ташбака төшкән видеолар. Борыннарындагы тормышларны күрәбез. Әлбәттә безнең йөрәгне түзми. Без теге тавыкны суйган кешеләрне ләкин ташбаканы җирләп утыручыларның клубында. Тавык суйган дип, менә сындырганым бар инде. Ансаң өтеп шүплисең дә инде, кертәсең дә, бауын чыгарасың да инде, авылда яшәгән кеше инде миндә үзәк кенә. Офигеть, вы что? Айнс булып Таяк турында аңлап бирмәдем, ну ярар. Калышкыдыр агач таяк булгаткач. Агачта анда кимтергә дибез, ахырдан безнең бармак белән булгатас. Юк, менә сен безне шикәр салмый. Миңа ул таяк кирәк түгел. Түбәтәйдә аны бисәңә сорамыйча бирәләр. Мин аны алмыйм, мәсәлән, Макдональдста да алмыйм. Без синең белән кем булышабыз? Осознанный потребитель дип атала ул. Без бакылбы, миңа бирә ашасалар, миңа кирәк түгел дип мин авыз белән әйтә алам. Кеше әйтә алмыйм. Ул килеп утыра да аны күрә ул аны. Башына килми аны. Һәм менә подносларга җәяләр бит ул кагазларны. Нико аны многоразовый ясамасын. Ансыда безнең хәзер беренче дулкын дип атала ул. Без пластик
крышкадан кеттик. Андан соң экинчи дулкында уже биз ошол шекер менен тоякларына бермей баштайчакпыз. Бешинчи дулкында инде уйлай баштадык ошо кагазны болдурмаска. Анан менен биз стрелерга пластиковый кружка. Аны бир кагаз кружка. Кагаз түгүл инде ол. Анда кагаз менен Ішінде бит полиэтилен. пластик кушылган. Ошон көре бүтүндөй ишин настоящий шуп болуп чыгайын. Кайда бир булмай переработкага. Ошон көре андан орнуна аны әлеге түбетей, орнуна эшакта деп ойлойм, чүнки биздин барбир ресторан быстрого питания, биз фастфуд, биздин именно шуңа көрө өзгөрө алмайбыз үлүшкө. Лекин биздин бар шейхана деген үлүшү анда инде керамик посуда менен ала аласыз. Ham түбәтәй үзгәрмәсә дә сез үзегез үзгәрә аласыз, менә кружкалар үзегез белән йөртегез. Бөтенләй калаклар, шәнечкеләр белән Мин шулай йөрим. Йөреп була, әйе. Мин йөрим үзүнүн чечкелерим менен йөрим. Тарихка белән йөреп була. Кружка менен йөрим. Юк, мин отналыклар эшлейм, экспериментлар эшлейм. Менә аста минден булган бер экспериментта отна буе бер пластик әйберне дә сатып алмаска. Ул гомумән мен булдыра алмадым. Менә кибеткә керәсең, бөтен нәрсә пластикка төрелгән. Алып булны бер Бөтен берне. нәрсә. Помидор белән кыяр туршап чыгып китәсең, еме. Ансы да үзеңнең нең булса, капчыгы. Мин хайран бер ишлекне алам да бит. Касса куям. Касса мен бар бер пакетка салган, мен салмагыз. Ничек пакет салып китәсең? Мен кичә укыдым, пятерочка багай. Менә шул пластик пакетлар янына эко сумочкалардан куйган. Әйе, хәзер пятерочка бар. 5 сум, 5 сум бит яхшы. Юк, менә күптән түгел сине. Сездән беренче эфирым мин. Ирәне bunlar күптән түгел язып чыкты. Менә бу кагазлар бер арасында пакетында да. Менә бу кагазны эшләр өчен атмосферага бик каты, бик начар углекислый газлар чыга икән. Бу да юнәтмешне. Менә аннан соң экосумкалар. Экосумканы бер экосумканы эшләр өчен 300 литр су кирәк. Ну син бит аны купилар. Юк, аны хәзер миндә, мин эко движениедә булганга күрә, миңа бер 8-не бүләк иттеләр. Миңа аны тормыш буе йөрсәм генә, ел саен бүләк итәчәкләр. Аны 3000 тапкыр куллансаң гына, ул үзен ничектер. Мин эко сумка белән бер 2-3 ел йөрим. Бер экосумка белән, Бер. Әйе. Я мин әйтәм, 8 миңа көн саен үзгәртсәм дә миңа отнага артып китә. Неделька. Үзем белән гитсәм ватла дип, ватла, әлбәттә ватла, анда да булырга мөмкин. Шуңа күрә тагын да качественныйракларын эзләргә кирәк. Мин агач калакларын куя атасым. Аннан соң син мәсәлән, син монда булсаң була, кимдә булсаң була, Bizim tankına kite başladı. Sizin sıralarınız var mısın? Nesli'ne oturasınız. Gülnaz abine, Gülnaz'ın akkauntu var. İsterek parasağız yazılgan. Kimga sifatlı fotosessiya kerak? Yoki love story. Yazılırız. Tamam, bir de sınav atla deb endi istegensiz. Bu atlayın da nişletesiz. Пыяла иберне алсагыз, mesela ул ватылырга мөмкин. Ул пыяланы андан соң экремне бир работка биресиз де, пыяла бик начар түгел. Ул бир гомер буе аны Күрдегезме Мегада? Әйе, хәзер тора. Любой момент килеп сиз Но бит шекилде аның өчен акча бирәләр. Бездә шундый чек чыгаралар, аңа син кофе аласың, ләкин синең мега дуслар, мега друзья дигән картаң булырга тиеш. Бүтән кешегә бирмиләр инде ул кофе. Кимнидер бушка да биргә әзер, үземнең шугымны шуңа күрә мин аны. Ул шуны ничә тәрәсән? Бездә бармы аны? Юк, аны икенче шәһәрдә җибәрделәр. Макулатурны бер шәһәрдә алалар, бер пластик икенче шәһәрдә зур КамАЗлар килеп алып китә инде менә. Безнең Казанда алай кайберләре бар бугай, барысын алып килмиләр бар. Нәфкә мега экологично, бик күп зур эшләр. Аларга рәхмәт. Алар алдынгы фикер белән яшиләр барыбер. Хафиз. Хафиз. Бик зур рахмат чакырганга. Син кайтасың 15 минут барсың. Спасибо. Шақырабыз ул 15 минутка. Әйдә, барып чыгабыз. Әйдә.
Этринкен. Азыр Эдуард Қалсауым киде. гүл әзір. Рахмат, исән сау. Саңа бик зур рахмат Мен келген. фотоға түсіріп алайын дезір екен, қадап. Олимпусыңа. Әйе. Сони. Әйе. Қызық, амада түрлі сұраулар берділер ме? Түрлі сұраулар білділер. Сәрі ме? Әненде рәк сұраулар? Ой, түрліше. Ну. Батырға бик көп сұраулар берділер. Битні қаян аласың, музыка турында, ненде рэперларны білесің деген көп сұраулар берділер аңа. Ну, шонсы да бар, mesela Instagram'da şöyle aşkı sırau берелер, o bitinde sen karşına gelip sırau беремін да, көп кіші. Жоқ енді, Мында. комментарийда yazamıyorlar. Яран, исән сау. Semisiz everybody. Everybody right now. Everybody. Жәмәғат Сәмесіз. есігізге түсіреміз. Біз баклажан антикафесында, İyi. баклажан базарда. Tatarşa Білесің ме? Әзірек. ezrek. Баклажан Min küpseleşmeyeyim, lakin min Tatar tili mektepte okudum. İyi. Bu ne? Şunu da Ne şu. şundur. баклажан антикафесі Қазанда 3 жерде орнашқан. İyi, eş Kazan'da, bir Tübenkama'da, bir Yaşalı. Һәм Яшалыда бар. Bir Yaşalı'da. Татарша сөйлешмеймін дейсің. Küpseleşmeyeyim. Ну, аңлайсың. İyi. Bir vakitte min bardım Tatar avulga hem bu abiler söyledi benim bilen and Yok orası. Mesela kutu ne kadar bizge. min Шетелден қайтқан. iyi. Yok ne Tebriz bize keşke saat 5'te. Ol aytdı, mənim balaları üç tilini də bilirlər. Qoysa söz jеңілірек aytdı kelime. Şunu qoşub сөйләшәләр. Менің мәктәптә инглиз тілі дәресләрендә шулай болған. Мәсәлән, вакыт ничек сөйләр инглизчә? 5 o'clock түгел инде. Ничә сәгать ничек сөйләр? Мин татарча җавап бирәләр инде. Әйдә, Эдуард, Ничә син сәгать? ничә сәгать? Сине җырлыйлар дип әйттеләр безгә. Min Tatar jırlaga gerek. Әйдә. Tek bizim de gün atışırı olsun ki cidden. Ha, Eduard bizge jır. O. Şey bir kaşan eğitmesin ağır söz. Bir kaska ey kaska gömereller. Sin minim gömerem yoldaşım. Sin şeşke yıldızım süygen yar. Eğitmesin ağır söz eğitmesin. Yarat bir bolayda yaralı jırlarının şavlatıp jırlıyısın. Gürletip yaşaysın bareli. Eğitmesin ağır söz eğitmesin. Yarat bir bolayda yaralı jırlarının şavlatıp jırlıyısın. Gürletip yaşaysın bareli. Әфәрин, әфәрин. Batır Tügel. Алтан. İlmira Sırısin Tatar dili okuyucusunun ismini hatırlıyorsun mu eken? Эдуард Ул син. bilmiyorum. Эдуард Владимирович Татар. İyi, учительница татарского языка. А. Tatar. Birinci Albina Cemilevna. İkinci Оқытушы апа. Yok bizim de şunu problem bulgan. Biz hatırlayımız okuyucusuna nereye değindi? Nuriye appa. Nuriye appa. Светлана, по-моему. Ne? Светлана Раифовна. Светлана Раифовна. Oho, ne kadar iyi isim bulgan. Sıralaş için rahmet bir kızak buldu. Бик урынлы әйе.
Каян үйрендин бу жырны? Откуда увидел? Радио? Радио? Өзүң үйренүүгө ойладың эми ушул жырды? Минем... Короче, я не могу. Сен ошо себеби орусча оңойтурган кишилер бар. Кайшан мин укыдым и университетте биздин бөлмеде мин у меня был татар егите, короче. Һәм ул укыды и Ул шул җырларны тыңлыйдыр Җырларны һәм син дә аларны тыңларга мәҗбүр буласың. Чөнки бүлмәдән чыгып китеп булмый. Эй, матур жыр. рәхмәт. Саңа рәхмәт. Син Бу- бизгә менә бу урынны бирдең. Бу интересный опыт. Сиңа рәхмәт. Без бүген 12 сәгать буе Баклажан антикафесында утырабыз. Эдуард безгә рөхсәт итте. Аны менә шундый яшь булуына карамастан, шундый көчле бизнесмен булуына без бик шат. Һәм ул менә татар теленә тараф түгел икән дип билгеләнде. Всегда это һәрвакыт, да? Вот, мистер. Һәрвакыт мин сезне рад шат. Чуть бәхетле не сказал. Күрергә булырга мөмкин. Без башы түгел. Ул да сездә ярый без бик шат. Җәмәгать Баклажан кафесына йөрегез. Монда рәхәт, монда шундый шәп атмосфера, монда гел килеп йөреп торасы килә. Без монда атнасайын. Көчле Wi-Fi, уты бар, җылысы бар, чәйе бар, бер дигән. Менә дигән өстәл уеннары бар. Приставкалар. Уеннар да уйнап була монда, өстәл уеннары бар. Рәхмәт сиңа Айгөл. Рәхмәт. Киләсең. Яшә рәхәт килә. Так безнең без Без ашадык бит инде. Мин ашап утырам монда. Мин сорау туган 12 сәгать буена ничек ашамакчы. Монда башка сорау бар. Ашаудан кала. Әйдә сусин Менә бит сизелеп тора. Безгә кунакка табиб килде. Физиологик процессларны кызыксына, әйме? Син атып яшьтән киенгәнсез. Сез мине шундый оттенять итәсез дигән. Там да матурайып киттең яшьләргә яшьлегез белән. Без әле адаш та бит инде. Әйе. Менә Синең Асу белән асу. бер сәгать эчендә теләк теләп бит аласың. Тек механик бирим икән шул кеше. я син уйлыйтыр, алсу, әйдә син үзең белән таныштыр. Мин Алсу Сабирзянова була, мин фамилия белән таныштырыйм. Мин балалар табибы. Хәзерге вакытта мин беренче балалар шифаханәсендә балалар табибы булып эшлим участковый. Булай әлеге вакытта белем алам, белемемне арттырам дигәндәй табиблык буенча превентив медицина буенча ул инде башка төркемдә әйтеп әйтәк, менә авыруларны булдырмаска, авырулар көчле авырулар, хроник авырулар килеп чыкканчы аларны күрә белергә, сизә белергә һәм авыру белән бергә аларны булдырмаска тырыш. Миндер профилактика кебек әйдер. Әйдә. Әйдә. Моңа син әзерләнергә. Дуслар, бик кызыклы тема. Бу шуңа күрә сорауларыгыз булса, табиб менә монда яныбызга педиатр име. Сорауларыгызны бирә аласыз, турыдан эфирда sizga җавап бирәчәк. Шуңа күрә ялып тормагыз. Сорауларыгызны бирегез. Менә шуңа күрә хәзерге вакытта көз, кыш якынайып бара, салкын тиргә мөмкин. Менә монда ничек авырып китмәскә, нәрсә әйтергә, ничек дөрес кагыйдәләр бармы? Иң беренче мин бу табиблык түгел, күбесенчә психологик якка китә инде. Ләкин иң беренче чиратта һәрбер кешегә балалар өстенә, уллар инде өстенә җаваплылык алырга өйрәнергә кирәк. Чөнки без менә мин үземчә балалар ягыннан әйтәм инде, балалар авырып киткәчтән без гаеплене эзли башлыйбыз. Ул менә ата-аналарга иң сорау бирә торган миңа җавап тотарга туры килгән сорау, ул без кая эләктердек икән? Садикмы, балалар бакчасыннанмы, кемнеке? Менә безнең туганнар килгән иде, аның мукасы агадыр, шулардан эләктергән. Мин менә гел ата-аналарга җиткергә
теләгән сүзем шул, гаеплене эзләү бу очракта мөһим түгел. Иң беренчедән, икенчедән вирус инфекциялар белән, күпчелектә без вирус инфекциялар белән авырыйбыз. Без очрашабыз көндәлек тормышта. Ул менә бүген генә очраштык та, бүген авырдык түгел. Менә бүгенге көндә, әгәр мин авырып киттем икән, димәк, ниндидер сәбәпләр аркасында минем иммунитетым төшкән һәм шушы вирус инфекциясына Җиңгән ул башканы. Әйе, ул мине җиңгән, бу очракта мин җиңүче булып чыга алмаган инде, әлеге ничек дип әйтим, сугыштан. Шуңа иң беренче очракта җаваплылыкны үз өстенә алырга һәм иң беренче менә монда безнең торган печеньеларны, ну бу горький шоколадны әле ярый әле. Далай да күп ярамый. Иң беренче менә безнең хәзерге менә 21 гасырның төп бәласе ул әлбәттә инде баллы, татлы ризыкларның бик күп булуында, безнең шикәр көндәлек тормышка бик тамырланып кіріп китүендә һәм безнең инде татлы ризыкларга наркотический зависимость ничек була инде ул тәрҗемә итсәк, шундый якта бәйлерәк бара инде безнең арадан. Менә кемдә булса сезнең арада баллы ризыктан баш тапканы бармы? Менә мин хәзер шул стадияда. Мин дә баланы яратмыйм. Кыен. Трой син ашамыйсыңмы? Юк, мин печеньелар гомумән яратмыйм, бик нык вафли яратам. Ну, аның бер усулы бар, аны сатып алмыйсың, өеңдә булмаса, син аны ашамыйсың. Бик кызык усул. Ләкин безнең бит шикәр ул ипигә дә кушыла. Ул скрытый сахар. Ул безнең менә без натураль соклар дибез, менә күпчелек кеше менә детокс дигән тема бик популяр инде хәзер. Аны безнең күпчелек кеше, әгәр менә кемдә булса безнең ишетә икән детокс белән сез танышмы, юкмы, языгыз әле. Кайчан да булса эшләгәнегез бармы, ничек эшлисез сез аны детоксны? Мин әлегә җавап бирми торам сезгә, нилектән, ничек популяр икән һәм детоксны ничек дөрес эшләргә кирәк икән, мин фикерен аңлатырмын, чөнки детокс буенча аерым бер эфир үткәрсәң дә әз булыр әле ул. 12 сәгатьлек эфир. Шуңа күрә кемнәр тыңлый, кемнәр актив, әгез җавап тотыгыз, нәрсә була ул сезнеңчә детокс? Һәм нәрсәләр белән ясарга була детоксны? Ясаганыгыз бардыр бәлки сезнең. Аннары инде мин сөйләүне дәвам итә торам. Өченчедән була бугай инде, саф һавадан курыкмаска. Иң төп проблема саф һавадан курыкмаска, чөнки без балалар авырып китүгә безнең тотына инде. Тәрәзәләрне хәзер күбесе ишеткәне бар әле, җилләтергә мөмкин. Ләкин бала йөткергә температурасы булмаса да, тән температурасы нормаль булса да, ләкин йөткерү дәвам иткән вакытта ул балаларны урамга алып чыгу, ул бит йөткерә. Аны башырга ярамый. Ләкин йөткергәннән иң төп дәва дип әйтерим, саф һава. Шуңа күрә менә бу вакытта именно саф һавадан курыкмаска өйрәнү ул бик мөһим. Йөрергә менә аннары уже 4-нчесе китә безнең сәламәт тормыш рәвеше булсын өчен безнең хәрәкәт кирәк. Әгәр бала өйдә тора икән, әлбәттә ул өйдә бала тик тора алмый, бала Бар уйный, һәм шул вакытта анасы арган аңлыйм инде. Әйтә инде ул йөрмәскә дә, сикермәскә дә, ничек сез 5 кенә минут тик тора аласызмы дигән сүзләрдә ишетергә тура. Бала инде, бала хәрәкәттә булырга тиеш, хәрәкәттә безнең бәрәкәт дигәндәй сәламәтлек тормыш рәвешендә инде. Шуңа күрә менә бу вакытта урамга чыгып баланы физик актив итү, саф һавада сулау була. Шул вакытта хәрәкәт тә була һәм шул вакытта сәламәтлек тә була. Шуңа күрә һава торышына карамыйча, әйтәләр бит, һава торышыны у погоды нет плохой, у природы нет плохой погоды. Шуңа күрә яңгыр яуган вакытта да, әгәр сибәләп кенә торган вакытта ул бигрәк тә файдалы һава, чөнки ул чистарып китә, тузан да басылганда, ул
влажности да югарыраганы, шуңа шундый вакытта урамга чыгуу физик күнүгүлөр ясау бала белән үзегезгә дә файда булачак һәм шул ук вакытта балаларга да. Димәк, Ләкин безнең аяқны юешләтмичәкме? Әлбәттә, галош Аяк җылда булырга тиеш. Әлбәттә. Аяк җылда. Безгә монда карале, сез Робиннетне Кыргызстаннан сәлам җибәрәләр. Кыргызстан сәлам. Сәлам, Кыргызстан. Берәүдә детокс белән кызыксынмый яшәрсез. Әйтим инде теге җавап бирмәсен. Детоксны ясыйлар безнең соклар белән, натураль соклар белән. Әле менә зеленый соклар белән ясаган мин алай да ничектер бар, ләкин аның белән генә ул бөтен кешегә дә килешмәскә мөмкин. Ләкин инде менә фруктовый соклар белән детокс ясау ул бер нинди кысаларга да сыя торган әйбер түгел. Ул чөнки безнең фруктовый сокларда шул ук шикәр кымы, әле ул безнең Чем булса фруктоза дип атала, фруктозаның формуласы бер төрле булышкан шикәр белән. аның әзрәк зеркальный отражениесе инде, шуңа күрә, ләкин ул безнең нәрсәдән зыян ясый әле. Безнең глюкоза бөтен мышцаларга китә, печеньгә китә, һәм жировой клеткага китә алса. Безнең фруктоза дигән тәмләтке, шул шикәргә охшаган матдә, ул безнең печендә генә эшкәртелә. Шуңа күрә жировой гепатоз дигән менә әгәр кемнеңдә булса диагнозлар бар икән, ләкин бәлки булса туганнарында бар икән. Димәк, я бал белән анда фруктоза бик күп Алмаштырган. аны бөтенләй ашамасаң да файдалы булыр иде ул кешеләргә. Я менә шул вакытта менә шул фруктовый сокларны бәлки киметергә кирәк инде. Үзеңнең сәламәтлегенә әлбәттә игътибар итәргә. Әле күптән түгел генә менә мой бизнес дигән форум булып алды бит анда Ләйсән шуның минем тыңлап аның чыгышын мин бик гаҗәпкә калдым, чөнки миңа сәламәтлек буенча мин бөтенләй дә темаларны бик яратам инде табиб буларак. Ләкин минем фикеремчә, без табиблар бездә ничектер безнең фикерне гади иттереп аңлата белмибез. Безнең Авыртыр безнең инде баш миләр сынган, ватылган дип әйтим инде. Анда безнең медик терминнар һәм телибезме, теләйбезме, безнең алар тел өстенә килеп басалар һәм шул терминнарны кулланасы килә. Аны бөтен кеше аңлый кебек безгә. Чөнки менә ничек инде белмәскә пилонефрит дигән сүзне инде гипофизны аны белмәгән кеше юк инде. Просто Лейла мәктәпкә йөрмәгән анатомия. Шуңа күрә менә аның менә чыгышы миңа нәрсәсе шады, менә Беренчедән ул башкорт ди. әйе, ул безнең бөтенләй мин анарга чынлыкта гашыйк инде үзенә күрә, аның тормышка мәхәббәтенә, аның Гаиләсе дә әйе, аның үзенең менә вижу цель, иду к ней дигәндә минем анарга өйрәнәсем килә, мин андый кеше түгел чынлыкта. Шул ягына кызыга менә. Нәрсә менә төп идеясе. Мин ди, менә аның бит инде үзегез беләсез, күп кеше беләдер, стапасы белән травмасы булган, ул ампутация язганнар анарга вакытта. Мин ди ул вакытта карый идем, минем төп теләгем Олимпия уеннарында җиңү иде. Ә мин аякка карый идем, ул безнең аяк кына бит. Бер нәрсә түгел, үтер әле дип инде. Менә без дә шулай ди, көндәлек тормышта һәрбер кеше шулай карыйбыз. И арка гына бит әле. И ашказаны гына, и ишек алыштан үтә торган дип инде. Без анарга карамыйбыз, менә безнең сәламәтлек бер генә, ул безгә тагын башка бирелмәячәк дип инде. Менә шул фикер миңа бик каты күңелемә ятып керде. Шуңа күрә минем әйтергә теләгән әйберем шул, именно безнең сәламәтлек бер генә, ул безгә тагын ике бирелмәячәк, безнең тормышыбыз бер генә. Тормышыбыз бөтен тулы булсын өчен иң мөһиме сәламәтлек кирәк. Шуңа күрә һәрбер нәрсәгә, менә һәрбер булган авыртуга үтәр әле, булыр әле дип карарга түгел, бигрәк тә бу кабатлана торган авырту булса, бигрәк тә менә баш авыртулары, мигалар кабатлана, менә баш авыртулары, менә бигрәк тә муен авыртулары, ул менә мышцалардан гына булмаска да мөмкин. Ул безнең, например, Позвоночник кысылса мәсәлән. Позвоночник ул мышцалар тартылгачтан кысыла инде, ул булай да. Ул безнең булырга мөмкин менә
безнең желчный пузырь үт куыгы дөрес эшләмәгәнлек. Белдеңме? Һәм муен авырта шул. Менә бу мышцалар, менә бу трапециевидный широчайший мышцалар менә Кысылып кала да инде. әйе, кысылу. Кислород килми башлый. Әйе, кислород та килми, шундан баш авырту да булырга мөмкин. Ну, менің шөй бұл дейтіне, іш қазаным ауыртқанға көре, менің жүрек ауыртты, орқа ауыртты. Мен іш ауыртмайды. Антында уламыз. Ойламайсың да, орқа ауыртты, орқа келесің, ішіне жіберелер, еректің тиші, еректігілер тиші, аңтыда нормально. Аңыз келіп жеттім не, ФГДС, шуны еттім да, аға, сіздің проблем шында болған. Шул, тагын нәрсә әйтим инде, ризык мәсьәләсендә тагын шул ризыкка килик инде, салкын тиюдән ничек авырмаска икән. Күбрәк ашарга безнең витамин С булган продуктларны, ул ризык ашау мишләрендә түгел, безнең гөлҗимеш, русча әйтсәк, шиповник танышмырак булыр, гөлҗимеш Пармаганда бар диләр име. гөлҗимеш җимесе өчен эчү, чәйгә салып эчүме, әлбәттә бик зур. Менә витамин С кайнар суга эләксә бетә диләр. Мен шунысы миңа шокка тора. Ул әгәр озак кайнатыла икән. Менә әгәр дә син бош әзерләргә уйладың һәм син анда лимон суы сыктың, син аны тәмлесен генә сыңасың, анда витамин С бик әз күләмдә генә саклана. Тузланган кәбестәдә витамин С күп. Витамин С күп, ул тузланган кәбестә әле бик файдалы безнең ашказаны шәкертләргә. Пробиотик бар анда, име? Ул пробиотик булып санала, әйме безнең файдалы бактерияларыбыз кишечникта үсешен өчен, үсешен өчен һәм ул тузлы кәбестәне әлбәттә мин бөтен кешегә дә ашарга яратасың икән, димәк син бик дөрес Әгәр мин Алсуның аккаунтында языйм әле, чөнки доктор Сабир битәсен име? Судокмысың? Судок үзгәрткәнсең син өчен. Мин син язган арада Дамирга сәлам әйтәм. Дамир, привет, Лерон и Хафиз, делайте хорошее дело. YouTube канал, успех вам в дальнейшем. Бик зур рәхмәт, Дамир. Дамир белән без күптәннән таныш инде. Дамир башкорт егете. Без башкортларны яратабыз. Без башкортларны бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Рәхмәт сиңа безне караган өчен. Мин сиңа Алсуның аккаунтын язам, чөнки Алсу директор рәхәтләнеп җавап бирергә ярата. Ялтырмагыз, аңа да язсагыз була, ул сезгә Бәлки сез миңа стимул булырсыз аккаунтны алып барырга. Чөнки ул бер башлаган, яза башлаган, ташлады. Шуңа күрә сез аңа яза башласагыз, сораулар бирә башласагыз, ул бит сезгә дә сез аны илһамландырырсыз. Бу сиңа темадан күчмә. Шул вакытта витамин С тагын безнең нәрсәләрдә булырга мөмкин. Шул вакытта иван-чай. Көтелмәгәндә иван-чай даимы, кем белгән аны? Анысы да бар, әйе. Иван-чайны тоже дөрес. Но витамин артып китсә дә начар димме? Артып китсә дә начар. Артып менә витамин С-ны бик артык булдырыр өчен инде ул добавкалар эчәргә кирәк. Аларны эчү, добавкалар эчү гәмин каршы табиб белән киңәшләшмичә, нәрсәгә кирәген чамаламыйча эчү, например. Миннән бик күп сораулар сорыйлар шул директорда, менә минем балам еш авырый, нинди добавкалар киңәш итәргә дигән сорау. Мин андый кешеләргә киңәш, язам инде, сез табиб белән киңәшләшеп, менә Сез бит табиб, сез бит сезгә язам бит менә. Анда сорарга кирәк, менә нилектән ул авырый, нинди авырулары күбрәк очрый аның, нинди җаваплары бар. Onlar шул ук вакытта бик бәлки историяны әйтелә торгансыз түгел инде, ничә тапкыр тышка чыга ул. Тышка чыгып атырсыз бит инде. Тышка чыга кеше. Татарлар гына уйлап чыгара. Чөнки тышка чыгып, тышка Өйдә йөрмәгәннәр. Авылда инде, авылда тышка чыгасың бит инде. Хәзер кем ятта утыра, менә батыр кем ятта. Отырып яза. Әйе, карале, менә син әйе, Гриптан прививка ясарга кирәкме? Ясата. Бу көчле сорау. Ой, бик авыр сорау бирәсез. Мин үзем нәрсә әйтәм, мин үзем ясадым.
Ләкин мин бер кешегә дә әйтмим, менә грипптан прививкага ышанмагыз. Бәлки кемнәрдер ышанадыр, бәлки кемнәрдер дә сыйлар, кемнәрнең табиблары киңәштәдер. Мин үземнең практикада балаларга бик сирәгенә генә сайтам, чөнки прививка үзенә күрә бер нагрузка, прививканың барлык составларында бар кирәкмәгән әйберләр. Хәзер күпчелек балаларда безнең токсиннар авыр чыгарыла, ул токсиннар утырып каралар, аларны менә Aslında detokslar yasa çıkarız. менә бигрәк тә авыр була, шундый менә балаларны мин алып барам, инде интегратив врач буларак да лечение ясыйсың. Һәм анда грипптан прививка дип обязательно дип язу җибәрәләр инде. Шул вакытта әнисен аңлатырга туры килә. Нигә ясый алмыйбыз, нигә безгә ул куркыныч түгел. Әлбәттә грипп авыруы куркыныч. Ләкин шул вакытта безнең нинди дә статистик данныйлар юк. Менә O прививка yardım ярдәм итә дигән сүз әйе. Шуңа күрә бу бик спорный вопрос. Монда бик зур консилиумнар җыеп та без уртак фикергә килә алмабыз дип уйлыйм. Мин үземнең чыгып әйтәләм, мин үзем ясам, мин аның кирәген күрмим. Мин кирәк дип саныйм үзеңнең сәламәтлеккә әлбәттә игътибар белән карарга, әлбәттә шул саф һава булырга, шул вакытта физик күнегүләр белән шөгыльләнергә, ризыкка игътибар бирергә, шул инде профилактикага санала дип саныйм инде. Булай бүтән кешене дә грипптан прививка. Şimdi yasamasın прививкасын авыртасың дигәндәйме? Грипп белән авыртмыш калып буламы ул кышкы? Грипп миндә булганы грипп инде. Biz bütün var bu диагноз ORV. Ну грипп инде безнең нәрсәсе белән куркыныч? Ул грипп, ул безнең нейроинфекция дип санала инде. Менә ул безнең нервный клеткаларга үтеп кереп, нервный клеткаларны зарарлый ала. Шунлыктан инде. Şunun diye mesela ağırlıklar kalırga mümkün dirilsen de Әйе, шул вакытта менә герпес вирус дигән инфекциялардан шундый ук зарарга китерергә мөмкин инде. Киләчәктә бәлки сразу авырган түгел инде, иренгә герпес чыкты. Нервлар зарарланды дип әйтеп булмый. Киләчәктә менә иммунитет төшүп киткәндә яки бер төрле стрессовый ситуациялар булганда, шул вакытта әйтер идем, стрессовый ситуациялар ул безнең балаларга да туры килә инде. Ну күпчелек монда стресс килә ата-аналардан инде, менә шул вакытта балаларда нинди стресс хәзер? Бу мәсьәләсе бит. Инде шуңа басма эшләргә. Балалар бакчасына йөри торган балалар яшәүре шул стресс аркасында. Әлбәттә стресс аркасында, чөнки Яңа кешеләр күрә, яңа атмосфера, әнисе калдырып китте, әйе, балага ул бит аңламый аны, әни мине әлегә генә калдырып китте, ул әни мине бөтенләйгә ташлап китте дип инде. Шуңа ул садикларга бәлки 3 яшьтән үк балага килешмидер, дә үсенче күп кешеләр бит 3 яшьтән түгел, яшь ярымнан да садикларга. Әсминә балаларны нәрсәгә алар? О, Татарурдак сәлам. Güzelliğe selam, varsa selam. Sen şaşırttın varsa bende. Ne bu sadiklar, o mektepler, o bağlarına koyadır osrav variantı kurnemina. Mesela işe bara kirebildi. Ona kişiye işe bara kirep. Koya kaldırak ola ol. O şuna kirep girip tura boğasın. Emne işe kirep olmasa ona kişiye. O boğası falan. O гомумән балалар бакчасы каян килеп чыкты? Большевиклар. O большевиклар килеп тормышта бозду. Роза Люксембургның штамп киеп йөрисә килгән иде. Выборларга катнашасы. Шуңа күрә мин шалвардан Ну алайга китсәң, чит илләрдә дә западларда садиклар бар бит, шуңа күрә большевикларның да гаепләү дөрес булмас иде. Әлбәттә, Юк, мин яратмыйм гомумән кемне дә булса гаепләү темасын. Шуңа күрә һәрбер кеше үзе сайлый бит инде тормыштан ничек. Кемгә нәрсә мөһим? Әлбәттә инде әниләргә безнең эшкә дә чыгарга кирәк инде. Бездә менә хатын-кыз булар, 3 хатын-кыз менә сез үзегезне белән тормышка гына башлый алыр идегезме? Менә балаларыгыз булса, например, 24 сәгать буена балалар белән утыру, ул бик авыр чынлыкта. Шуңа күрә яшьсен әниләргә калдырабыз. Ай, бер авыр баштан икенче авыр башка төшерә була инде бу. Синең шәйме? Минем әнинең күн саен садик. Продленка. Ой, сабырлык бирсен миңа Аллаһ Тәгалә. Ну,
Dürüst eytesin sadik meselesinde min senin bilen rıza şul meseleden bağlarını köye de olsa buyurga kirek bulgandan da. Lekin turmuşta eğer bula şunday bağlar sadiktan biz alırga kengeş etebez. Çünkü alар bir tutamaya uğraylar, alар bir atna 3 gün degende sadikka yeriler, ondan sonra 2 atna uğraylar. Mine şulay bir neçe tapar devam etken soň biz indi kengeş etebez balany sadiktan alıp bala bilen ide oturga eğer ana işleyken bizden bir köp bizim deylevler ide oturup işlerge bular. Dikkatli oturup okşa biznesi sav. Nıl kampanyası. Şutka. Edmin de jingildi bu üzerine göre vaxtına da olarga keleginde lekin time management degan Bir insan bola ben de bular dip ulim Kuşa yollar. yok dedim napamna iki bolanda kaldırıp gittim ya ulen dip duram. Nindi aşağıda nindi telefonga tutasım sen iki bolan tutarasın mı? Bizning eng birinchi qunog'imiz Elmira. U dekretda. Yaşa- O'zi ishini boshladi. Bir bas çıkan bir bola. İki bola ben de kana avra. No, sen avrak bolsun ki sen bir bala bilen oturup baragan yok. Belki şiratlarını başta bir bala, şehir yıl boyuna da onlar ikinci bala kelip koşulu belki özünün turmuşta tecrübesi bulgaçta silersin bizge. Eybetler binde. Mektepler ben şamin rizalaşmasıydı. Mekteplerden alar kirek, elekmine medrese ol baylarına okuyalar turgan urun bulgan şuna göre bizning bilim ol biz. Yok mesela mektepten gerek tugul eğitim tugul. Mektepke mesela 6-7 saat keş kırtıp koyarlar da bu alarını. Alarga gerekmeyen bulmagan bilimler bile başlıyor mesela. Ben getireyim mesela kurslarga, türlü krужокlarga. No ol vaqtda sen Çünkü mektepte var bir okulların yobuk koyarlar. Vatanalar bizning bit saylılar bağlarga дополнительный şöyle özlerinin buldurulmagan nidir şöyle özlerinin travmalarını. Evet de bu dürüsttü. Ulap şerekerinde. Lekin bala sırası an kızak olsa elbette biri getirek. Yani sen yürüdüm bütün bulan çocuklara yürüdüm. İkinci gimnaziyada Mesela to'xtaldim. İlk oy birisine yerim yıkıyor, birisine yerim, drotlar birisine yerim. Bütün yerim çıktım. Bütün gün işi bilem. Şige bilem, beygi bilem, tenis sungi bilem, karate. senin bilen korkunçtu bilirken kulede yürüge bola senin bilen. Bu ne yani abi? No, üstten günü. Yok, Skyrim deb ataladi. Aynur kelip şey yaşayıp ona yer. Belki sana kirek bulgandır mı emin bilen diye aytı şu bütün narsani bir yerge umtuluğundur indi. Belki yıllar öp geçtin mesela bu kısmına başlagansındır sen aşı başlagan. Benim mesela 26 yaşımda izirge girendim. Benim bir uzun hayalim idi. Men 3 yaşta suğa bata yazıp men terenlikten men sudan korkmayım, men terenlikten korkarım. Men sunu bir yarattam, lekin benim ayaklarım tübün sizler sizleyken men Basseynda ne o men tübün sizmesem de basseyn tübü var iken bilem de men tübün bilem de çok da izi olan. yok men даже basseynda da Abi tübün bilmesem yok burada men gidem kişi. Bar kır men kurget işin çıkacak. Şaka var bular gelip kustet başladı kişi kustet ya. Var anasından men kire olan. Men de şu koku var. Lekin men ul şu hukukunu şeyini aldım. Mında elbette men trener da buluştu, trener bilen, lekin özümнең дә менә шул теләк булу, менә бергә şu trener белән бергә кушылып, безнең избетиминдә индивидуаль занятиялардан инде, belki группаларда мен йөреп караганым бар, миңа ул ярдәм итмидер. Шуңа күрә Бик сорадым. Сорадым. Менә инде сайлауга килгәндә әлбәттә һәр кешенең үз таланты бар. Кемдер гуманитарий дип, кемдер математик, кемдер менә шул техник фәннәр ягына тартылып китә инде. Мен ризалашырмын, мәсәлән, Америкада бит инде андый менә алгебраны тирәнтен өйрәнү юк инде, менә шул синус, косинуслар. Миңа ишенмәктә синус, косинуслар кирәге булмады. Миңа хәзер Валентность химия, брома. Валентность броманы кем белә язып җибәрәгез. Кем хәтерлик. Нәни дә инде мен биштегә укып чыккан кеше инде, менә иң яхшы, монда медаль, монда кызыл диплом инде. Bir nesene hatırlayayım indi. Nese kirek bulduğun gözüye oturup. Bizge de bu şalmadı o.
Yok bizga boş olmadı qilanda. Men xabarsin xatar yo'q yo'q öğrenirim değil mi? Men химияны бик яратадым. Bir нәрсә аңламыйдыр, но бик яратадым. O'qituvchisi shog'andir inson adekvatda. Юк. Нинди формулалар язарга яратадым. Кызмайт. Аннарысын углеродный химияны бик яратадым. Алты пишмаклы ниләрне Тизеп куярга. Bir углеродтан нәрсәгә химия бик Ama bu vitamin C var içinde vitamin C. Anda anın molekulaları dürüst değil. Teşin vitamin C'ga o аның ну төрле формасы бар инде. Аскорбат дигән кислота формасында ул әйбәт үзләштерелә. Аскорбиновая кислота. Аскорбин кислота формасында ул үзләштерелми, ул бик авыр үзләштерелә торган әйбер. Һәм ул безнең күбесенчә нагрузка бирә почкаларга. Менә аскорбиновая кислота саталар дрожжей. Ул файдасы әйбер. Файдасыз әйбер дип әйтер идем. Ну, бик әз генә үзләштерелә, менә кемгәдер бәлки менә шуның хәтле җитми ул, Аңа ярыйдыр. аларга ярый да ул. Һәм шул кешенең почкалары бик сәламәт, алар бик тиз генә ул кирәкмәгән формадагы аскорбиновая кислотаны эшкә чыгарып җибәрәләр. Шуңа күрә мин әйтәм, табигый формадагы менә күбрәк ризыктан алырга тырышу. Гүләш аталар аскорбиновая кислота. Ревит та бар бит әле, әйме? Ревит Шул инде янда. Аскорбиновая кислота безнең өйдә гөл бар. Теге ак түгел, сары дрожжей формасында. Минем апам беләнгә дә балаларына да шул. Ну, минем өйдә дә менә авырый башлагачтан менә шипучий формадагы витамин С бар бит инде. Шуны алалар. Ну, хәзер мин әйтәм аларга, әгәр авырый башлагыз, миннән сорагыз да. Мин аскорбиновая кислотаны тек порошоклап саталар, мин шуны эчәм. Файдалы түгел. Күбрәк аскорбат формасында файдалар бар инде. Аны табырга. Ул айхерптан заказать итәргә. Менә киләсе сорау айхерп турында. Dostlar internetten Син бик үтемле иттереп үзеңнең юнәлешне йөртәсең. Сездә. Dostlar siz de internetten alasınız iken darularını yazıgız koysalarını alasınız. Hazır sizge alsaydık getirgen mümkün. Ничек аласыз, ничек сайлыйсыз сез аларны? Кем сезгә киңәш итә аларны? Вот Менә хәзер башта Тубул шәһәрендә сәлам әйтәбез дә, безне гел төмән өлкәсе карый, күрдеңме? Orağın çıkızcak. Bizim fantasından Birisi татарча әйтер. Тубул. Тобольск. Айхерп. Ayşarp saytı var şunda. Әйе, анда бит бүтән кеше хавала. Омегадыр, шәш өчендер, тырнак өчендер. Аны белмичә дә ала бит кеше. Кайсыдыр блогерлардан күргән, менә шуны алган, файдаланган, аңа файда китергән, бәлки ул миңа файда да китермәячәк. Теге мин күпчелек блогерлардан күрәм, бир аю формасындагы таблетка. Менә бүтән кеше шуны ятып ала. Бәлки ул сиңа файда да китермәй. Менә аю формасында менә мин менә кайбер әйтәм бит атаналар инде сорап язалар икән. Мин менә профилактикага менә шундый аю формасындагы витаминнарны рөхсәт итәргә мөмкинме? Чөнки аларның дозировкасы шуның хәтле менә түбән, аларның артык та ясамыйсың инде. Алар бик витамин составтан самый кирәклеләре генә кергән инде. Менә шундый комплексларны сайлау витаминнар буенча бигрәк тә авыр, аларны менә лечениегә схемалар составлять иткәндә инде син шунакта карыйсың нәрсәсе кирәк, менә анализлар буенча карыйсың анда. Vitamin içkende ne kadar birisine çiğ karşı kilmeyerme. Bir vitamin içelim de ikinci vitamin. Анжелар бар, но алар хәзер елдан елга әйбәтрәк өйрәнелә инде. Аларның менә элек капма каршы үзләштерелми дигән витаминнар инде хәзер кайберләренә үзләштерелә. Чөнки аларның формаларын да карый, нинди формада булганын карый. Ләкин бар витаминнар бер-берсенә каршы килүче. Шул вакытта витаминнар түгел микроэлементлар бар. Магний белән, например, железо. Бик бергә эффекты әзрәк булачак. Чөнки алар бер рецепторлар аркылы, бер транспорт аркылы йөртеләләр инде. Шуңа күрә кем җитезрәк, шул өлгерде. Медицина терминнары киттебез. Мен sizge olsun çakırdım. Onun sizden o tatar dilinde vraçlar alırlar mıken konsultasyon diyen sırav yürüyüm. Men şuna göre alsu kili. Kusetsin yemedim. Ne terminler de varken tatarşa. Alışıya şeyler iken diyen kusetsin diyen göre alsunun yanında çok. Татарча
алып барырга мөмкин, ләкин ул чынлыкта кыен эш. Минем өчен беренчелектә мин башка врачлар, башка табиблар турында әйтү миңа кыенрак. Чөнки безнең бөтенесе тулысынча гел рус телендә барганлыктан безнең бик аз гына сәгать татар теле дәресләре булды институтта, алар бар иде. Безнең алар рус кешеләр дә өйрәнәдер безнең татар телен. Хәзер ничектер мин белмим. Бу медицина китаплары татар телендә чыкканнары булдымы? Бармы алар? Не яңа, не яңа. Яңалары юктыр инде. Менә Советлар заманындагы бар. Мин белмим. Советлар заманында белмим булдымы икән. Без укыган китаплар юк инде. Ну кемдер менә ашказан нәрсә там. Мин мәктәптә татар биология, химия белән бөтен фәннәрне диярлек татар телендә өйрәнгән. Ул фәннәр мин татарча өйрәндем. Ләкин ул бит инде галамәт кенә вакыт үткән. Аның шәсинең яңа белемнәр килгән институт елларында ул 7 ел вакыт. Ул 7 ел вакыт. Аннары бит инде аралашу да күбесенчә менә безнең группада ничә генә кешене бер кул бармакларыннан санарлыктан татар телен белүче кеше бар иде. Шуңа күрә теге аралашу да күбесенчә русча булганлыктан. Ну, килгән ата-аналар да бит, сиңа килгән ата-аналар татарча сөйләшмиләрдер, русча сөйләшәләрдер. Шуңа күрә практик булмаганга күрә булган. Бәлки шулай да бар. Әгәр минем татар белән татарча сөйләшә башлыйлар икән, мин алар белән татарча алып барырга тырышам. Әлбәттә, инде чиста килеп чыкмый ул кайчакта гафитик зин процентлары. Шуңа күрә әгәр менә сизәм икән, кайбер вакытта киләләр әби бабайлар, аларга инде рус телендә аралашу кыенрак, аларның сизелеп тора инде ятып торган татар теле русча сөйләштеләр дә. Шуңа мин инде аларга теге сөйләшеп, аларның здравствуйте дигәннәреннән уже татар телендә күбрәк аралаша торган кеше булулары сизелә дә. Шуңа күрә әгәр сезгә уңайлы булса, мин татарча да беләм дип әйтәм. Алар инде еркелеп, Юк, элек бит инде авылларга тоже врачлар килгәннәр, алар рус булган очракта. И чыкканда да врачтан йөрәгемә сердце булган икән, йөрәгемә сердце дип. Минем әбием, ну, кичкенә кызы белән йөри. Тәҗмә итсен. Кызы белән йөри. Менә безнең терапевт ул татар телендә сөйләшә, безнең әби бит инде авылдан килеп Казанда яши, кыш көннәрендә. Безнең терапевтка йөри, рәхәтләнеп, көн диярлек крем йөри. Ул шундый ярата. Врачларга йөргән. Ну, ничек тә булса вакыт узай. Азу син педиатрияме? Педиатрияга ничек беренче курстан килеп китәләрме? Мин педиатрия факультетына беренче курстан килеп киттем. Ләкин безнең педиатрия факультетын минем битергән одногруппниклар, бер потокта укыган кешеләр, алар направлениесенә киеп киткән кешеләр белән. Кешеләр эштә Менә интернатура дигән әйбер, бу интернатура юк инде безнең. Хәзер ординатура бар, шул ординатура белән алар китәләр хирургиягә мәсәлән. Китәләр травматологиягә да. Һәм шуннан инде күбесенчә кайсы институтта детский травматологиягә балалар травматологы була инде. Һәм кайберләре олыларны кабул итә. Шуңа һәр кеше үзенә күңеленә ятышны сайлый инде. Мин шул вакытта беләм бер кызны, лечебный факультетны битергән кешеләр, мин үземнең якын танышлар арасында ул бер генә кеше, бер генә кыз, аннар соңыннан педиатрия ул аннар педиатрия буенча, ул педиатрия буенча интернатурага кереп, ул балалар белән шундый менә ул невролог, ул балалар белән аның сөйләшүен карап торсам, күз алдына китерә алмыйм, мин аны күз алдына китерә алмыйм, ничек ул балалар белән утырыр. Ну, менә ул кеше чынлыкта аңлаган үзенең нәрсә кирәк икәнен. Син инде беренче курстан ук аңлагансың, син балаларың белән эшлисең. Мин яратам балаларны, мин кичнәдән яратам балаларны, шуңа күрә беренче курстан ук инде педиатрия. Шул вакытта минем иптәш кызым бар, ул лор врач, ул безнең белән укыган вакытта мин балалар белән эшләмәячәк, мин сезнең аларны аңламыйм инде, алар белән аңлата алмыйлар дип инде. Ул китте интернатурага терапия буенча балалар табибына инде. Шуннан китте лор врачка ординатурага керде һәм шул ординатура вакытында ул Балалар белән дә эшләп булмый икән. Ул хәзер менә балалар шифаханәсендә лор табиб булып тора инде. Мин алар белән күз алдына китерә алмыйм хәзер ничек эшләргә.
Ну, балаларда шынан да қиын. Олар айта алмайды. Бұл жер ауыртам, бұл жер ауыртам. Төртесінде еңгілей башласа. Менә, мәсәлән, бірінші тапқыр әни болған хатын қызларға айрыша ауыраймы, аның баласы елый, ал елаған да аңламайды. Аңлатамын. Білмеймін, менің нешіктір міне андай тумай мен балаларны қараймын да енді олар білен жеңілірек. Олар ялғанлый білмейлер, оларның шын эмоциялары, Шынақта беттегі доктор Хаусты қорағанда. Мен де Все люди врут дейді, мен доктор Хауста. Шынақта. Міне балаларның ішлерін шул қарағанда дегенде енді. Ошта ең біріншіден жылаған баланы қарауы ауыррақ. Шуңа күрә әгәр бала жылы екен, сен ондан тырышасың, оны тынычландырырга, аңлатырга инде. Я уен рәвешендә кирип китә ул синең аралашу. Һәм например, әгәр шауыты белән килде икән инде, син аны басып карыйсың да, например, ул минем балалар шулай булган, куркып калалар, алар миннән авыртмыйдылар. Ләкин ул сизләр менә басуы белән алар җырлар, эшен кысып балалар. Син чамалыйсың инде бала авыртмый дип әйтсә дә, аны авырта икән, авыртадыр дип инде. Һәм шул вакытта күзәтү инде. Бер кайчан да ашыгыч менә бар бит инде безнең экстремный дәва кирәк вакытларны шул вакытта тиңдесе дә балаларны шавыт мәсьәләсендә иң беренче якташыны барырга кирәк инде. Аның инде күрәсең анализлар буенча да фикер йөртергә мөмкин инде. Һәм шул вакытта менә бала авырта дип әйтүгә шул көндән инде сразу операцион өстәлгә алып бару, например, әгәр башка күзәтелгән әйберләр юк, например, басып караганда алай авырту ул менә симптомлары бар бит инде аның авторлары белән атала инде ул. Менә алар бик ятып бетмиләр инде. Шуларны карарга кирәк. Һәм хәзер безнең медицина бит барбыр алга теләгән шул медицина тишек кичкенә генә камера шакыртып карарга мөмкин. Шул Шунда уртан мөмкин. Воспаленный менә анда бу ничек була воспаление? Син белмәгән. Каян белик без. Ялкынсыну, менә исемә төште. Ялкынсыну. Менә шәкертнең шул часты ялкынсынган юк микән карый алабыз. Шуңа күрә Мен хәзер сиңа карап, безнең участоктагы булган педиатр нисек төшендем. Ул шундый 2 метрлы шундый зур гына абый иде, Жирнов иде аның фамилиясе. Аңардан бик тәмәке киләде. Шуны Сейрәйтеп доктор булсын, тәмәк тортсын. Аның бер генә ни бар иде, дәва. Гел орфик инде, орфик белән киләсең педиатр. Беренчедән салкын су белән кыйындырга кирәк, ширләгән баланы, авырган баланы. Икенчедән кыш көне карда йөрергә ягына. Юк, ул авырган балага беренче килешә торган әйбер түгел ул. Ләкин балаларны тазаландырырга, сәмәкне арттырырга можно, мөмкин закаливание дип атала инде аны общий әйтеп әйтсәк. Мөмкин ул, ләкин авырган вакытта килешмәй аның белән. Менә су куендыру мәсьәләсендә температура югары булган вакытта су куендыру ул һәрбер балага килешмәстер бәлки, салкын шарап ул бәлки салкын су булырга тиеш түгел инде ул салкын шарап. Ләкин минем бар кайбер ата-аналар менә алар безнең сөйләшенгән сүз бар, менә аларның температуралары 39-дан югары күтәрелсә, 39,5-дан югары күтәрсә генә без аларны дару белән төшерәбез инде. Аның өчен менә алар су белән су белән генә әгәр ул да ярдәм итмәсә, алар шул салкын шарап суны душка кирип чыгармак. Ул менә һәрбер балага без төрүчә карыйбыз, чөнки анасына да карый ул. Кайбер ата-аналарга, например, әгәр алар 37,5 температураны төшерергә өйрәнеп торып гомер итсәләр, мин аларга приемда әйтәм икән, 39,5-нан төшерәбез дип сез күз алдына китерегез, сез ана, сез Мин булырын да шап китерим, бу шашкан. Шын табиб түгел. Башка табибка барам. Миңа Жирнов кирәк. Жирнов салкын су белән куйдыра, шәй балаларны. Сез шашкан икән дип шак китә анан. Өченче табибны табамыз. Шулай йөрүчеләр дә бар. Чынлыкта да шулай, теге һәр кеше үз табибын табырга тиеш дип саныйм инде, ләкин шул вакытта балага да зыян китермәскә тырышу ул менә табибларда менә бер
кайбер фикерләрдә менә кирәк иде бер сүзгә килү менә шул мәсьәлә температура төшерү мәсьәләсендә дә әлбәттә безнең күпчелек табиблар менә интернетта да мин укыйм менә мин нәрсәгә язудан да туктадым менә нәрсәгә менә мин әле сорауга җавап биргән юк Инстаграмда мин нәрсәгә кирәк Инстаграмда чөнки инде бөтен нәрсә язылган дип Язылган сада Аны табалмый. Біріншіден табам, сеңа ышанган кіші сенікінен өйсі келе. Шуңа күрә сен мин әле аны аңлап җиткезмәгән кеше әйме бәлки киләчәктә Без mesela менә кемдер 37-дә 5-не төшерә кирәк дип әйтә, кемдер 39-ны төшерә кирәк дип әйтә. Минемчә, менә без төрлечә 38 университетта укыганда оңгырарак та кешеләр була икән, акыллырак та. Врачларда шул инде, врачларда да беренчедә программалар укымый. Әйе, әлбәттә 38 температурада бала үзен сәламәт итеп сизә алмый, ул сәламәт тә түгел. Ләкин мин әйткән сүзем инде кирәкми медвежьи условия ясарга дип әйтәм. Менә шул вакытта мәктәптә әйтәләр иде бит инде, укытучылар инде минем әни укытучы булган шул тема якын инде. Менә күчерү белән сез менә файда ясамыйсыз, сез ул кешегә зыянына итәсез. Бәлки ул атаклы математик булыр иде, син аны математиканы күчерергә бирәсең. Шул вакытта менә безнең организмга иммунитетка менә 38 температураны төшереп, без әле безнең 38 температурада интерфероннар менә кирәкле матдәләр, воспалениегә ялкынуга каршы кирәкле матдәләр алар ясала гына башлады инде. Без безнең организмга әйтәбез кирәк түгел. Без үзебез Син ял итә, без сиңа үзебез читтән алып дару бирәбез, син менә свечалар тыгабыз интерфероннар белән, син ял. Алла китердегезме? Шуңа күрә әлбәттә бар авырулар, например, йөрәк авырулары, мин инде менә открытовальное окно дип атала инде йөрәктә булырга мөмкин. Аны шей белән терәтеп булады дип язган. Овальное окно. Юк, менә теге бар безнең кардиологический авырулар, йөрәк кан авырулары кайберләренә чынлыкта да тиеш шулай бик югары температурага китермичә генә төшерергә. Ләкин бит алар табиб белән киңәшмичә генә. Күбесе күп аталар белән температурадан төшерә башлар инде 38 температурасы булганчы да алар инде менә кемнәргәдер шулай диләр, безнең бәлки минем балада да шулай. Күбесенчә куркалар кешеләр судорогалардан, температурадан судорогалар булырга мөмкин. Бүсе ишеткәне бар, һәм була күрмәсен дип дару бирәләр. Һәм шул вакытта дару да менә күбесенә аңлатасың, ләкин бәлки врачлар аңлата белмидер инде. Безнең илдә рөхсәт дару температураны төшерергә рөхсәт ителгән 2 дару бар. Ул парацетамол, ул һәм ибупрофен. Язып алыгыз, дуслар, парацетамол һәм Инде парацетамол гына, чөнки менә кайсы составын, тирәфле составын карасаң да, аны эчендә парацетамол. Сен асында 40 сумга парацетамолны, бу синең бер пакетигә 40 сум тора. Ул пакетиклар Близко күчәде. бөтенләй кирәк әйберләр түгел инде ул, чөнки беренчедән ул пакетикларны безнең менә рекламасын карап торсаң, менә син авырый гына башлады, ул пакетикны эчтең һәм сиңа рәхәт. Син авырмыйсың, син терелдең. Шуннан да рекламага әгәр менә мин дару рекламаларын бик авыр карыйм, мин телевизор юк инде, ләкин берәр җирдә дару рекламасын күрдем икән, минем бөтен мускулларым кысылып куялар инде. Чөнки шуннан да алдалау дип атар иде. Мин менә дарулар рекламасын мин саныйм булмаска тиеш дип безнең телевизор рекламаларында, чөнки авыру үзе белә алмый инде дару кирәк икәнләргә һәм чынлыкта рекламада акча булырга да мөмкин түгел инде ул. Шул вакытта менә тирәфлүләр алар Анда бер тәвәккәл йөрәк килмимени? Рекламада кичкенә шрифт белән язалар, бик киңәш табиб белән киңәшләшергә кирәк. Кем карый инде аны. Телевизор дигәннән безнең блиц сораулар бар. Һәрбер кунакка без 5 сорау бирәбез һәм беренче сорау аны шул телевизорга кагалышлы. Телевизормы, YouTube'мы? YouTube. Ни өчен? Дару рекламасы юк. Анда да бар. Анда да бар, анда да бар. YouTube'дан беренчедән син бәйләнмәгән вакытка, син менә кирәк вакытта үзең сайлап, үзеңә кирәк
тапшыруны сайлап, үзеңә кирәк мәгълүматны сайлап ала аласың. Шул ук вакытта менә хәзерге безнең телевидениедә күбесенчә белмим инде, мин күптән телевизор карамактан, анда менә шул бәхәсләшү тапшырулар. Мин иң яратмаган шул бәхәсләшү тапшырулары. Менә аларны карасаң, менә стресс дигәннән инде. Менә алар стрессны китеп чыгара торган әйбер инде. Аларны тыңласаң, бер генә тапшыруны карасаң да тормыш начар. Яшисе килми. Акышта бөтен кеше безгә Украинада Украинаны яратмый. Бөтен кеше хыянәт итә. Менә теге ышанычта бетә, менә шул яктан инде. YouTube ничектер анда да бар инде төрлесе. Ну, син монда үзең сайлый аласың. Үзең ярамыйсың. Икенче сорау, кыстыбыймы, эш пишмакмы? Кыстыбый. Ни өчен? Белмим, нигәдер кыстыбыйны күбрәк яратам дип әйтәм соң инде. Нәрсә диләр әле? Дело вкуса каждого. Син кыстыбый сайлыйсың. Киләсе сорау, авылмы, шәһәрме? Авыр сорау. Бөтен кешегә авыр иде. Авыр шәһәр. Тормыш итер ягыннан шәһәрне сайларым. Чөнки миңа шәһәрнең атмосферасы ошый, аралашу күп булуы ошый, шул ук вакытта син квартирага бикләнеп үзең генә калу кирәк икән, ябыла аласың син. Мин телефонда сындырып куярга булганда миңа үземә кирәк икән вакытта да, шул вакытта. Авылда ни өчен авыр сорау дип әйтер идем, чөнки авылда мин авыл кызы булганлыктан авылдан мин үземә энергия алып киләм табигатьтән. Чөнки анда барыбер табигать күбрәк шәһәргә караганда. Анда ничектер күңел рәхәтлек ала. Мунча кирип чыгасың. Мунча әйбәттә инде әлбәттә шәһәр. Ял тикне алып китәргә әлбәттә. Әлбәттә, мин анда менә ләкин атнадан артык тора башласам, хәзерге вакытта миңа инде авылда күңелсез була башлый. Киләсе сорау, шалтыратумы, сообщение язумы? Шалтырату. Тизрәк хәл итәрсең. Білмеймін, неліктендір деп айтамын, мен сообщениялар белән язу, сообщениялар белән аралашу миңа бик авыр бирелә. Неправильно. Шуңа күрә мин әгәр мен сообщение яза башлыйлар икән, әгәр ул сообщениялар 5тән артыкка китә башлый икән. Үзем шалтыратам да инде, шулай. Син тагын сорауларыңыз тудымы? Юк. Сау булыгыз. Әлбәттә, Энженер Гарин, сәлам әйтә. Сәлам. Һәм соңгы сорау, мөклит сораулар арасында син Шаймиев белән очрашсаң, аңа нәрсә әйтер идең? Сез тормышыгызда нәрсәне үзгәртү мөмкинлегегез булса, нәрсәне үзгәртергез? Шуны сорау бу. Син менә үзеңне үзгәртәрең тормышыңда. Шундый. Булып чыкса. Мен тимер абыйда шулай алып калам. Син нәрсә үзгәртергез? Бесем мин ничек булган әйберне булган инде ул дип яшәргә өйрәнгән. Мин бер кашан да теге моны үзгәртергә шәйнәп йөрмим ситуация. Бит инде булган. Немскә дисәләр. Алла әйтмәскә иде. Мен ничек әйтмәскә иде. Булган бит инде, ничек әйтмәскә иде. Идиотизм. Ләкин булган ситуациядән менә әгәр менә хейтерлар битендә әгәр менә алар була инде, бер-ике генә кеше булса, рөхсәт та менә Тимати белән Гуфтан булды бит инде. 2 миллион дизлайк кандай. Ул менә андый ситуациялардан инде безгә акыл алырга, акылга өйрәнергә кирәк булсанар иде. Үз тормышымда бар минем андый ситуация үзгәртерлек ситуация, чөнки ул минем тормышны башын искә китергән ситуация дип әйтергә. Бик күп еллар мин шул ситуация аркасында менә установка дип әйтәләр психологлар. Мине яратырга ярамый дигән установканы яшәгәнмен. Мин үземне үзгәртергә, мин кешене дә үзгәртмәс идем, шул ситуациядә мин үземне башка, үзеңә ышанычлырак кеше итеп күрсәтәм. Алай булса. Минем анда яшәргә бару. Мин татвакка бармасым мукырга. Мен белгән булсам, мин барырым IT.
Ну, Компьютер икенче теле яктан өйрәнер. карасак, хәзерге вакытта безнең янда Ләйлә утырмас иде. Әйе. Bilmiyorum. Ул безнең айтакта утыр, IT технологиялар өйрәнеп, Мәскәүгә китеп, Belki silikon medalini Şimdi de растянутый свитерда юмаган şeşleri bile. Kod jiri. Hocadan diplomamı duran. Şeş euro yaratam. Agar da aydı. Шуңа күрә бәлки сине татфак синең ничек башлая сагандыр. Yok, bir Kur'an'da bir defa bir zaoçni kırdım. И mine apam, Fensil apa, jiberde Coral Draw diyen kurs var, onu öğrenirim. Ne bit. Мен сине кыялар шыңлаш Araya çıkıyor başkan iken de sitesi. Burası da sitesi kimisi o. Firma mı? Опять тормышны үзгәртергә дигән фильм атуым. Аннары мин тагын берничә сүз генә әйтеп китәсем, менә противовирусный дарулар турында, миналар турында. Менә аларны куллану безнең бөтенләй кирәкле дарулар дип санамас идем. Алар бар, бигәс шул ук менә грипптан кулланыла торган дарулар бар, әйме. Ләкин аларны әлбәттә табиб киңәш итәргә тиеш, табиб рецепт бирергә тиеш анарга дип саныйм инде. Чөнки ул даруларга да безнең инде устойчивость, İmmunitet барлыкка килә башлый даруларга. Иммунитет барлыкка килә вирусларда, бактерияларда. Һәм Алар да үзгәрә өйрәнәләр. алар бик җайлаша торган, алар безгә кадәр дә булган бу тормышта, тормыш барлыкка, җир барлыкка килгәннән бирле алар тормыш итәләр инде безнең җирдә. Шуңа күрә алар белән көрәшү, менә противовируслар куллану, ул бик тә скользкий дорожка дип әйтер идем. Шуңа күрә менә безнең илдә нинди бар, менә курку бар. Җитмәс дигән курку, менә шул Советлар Союзы заманнан калган, талын заманнардан калган әйбердер инде ул. Чөнки менә әгәр дә булса интернеттан интервью эшләләр икән, менә грипп башланган икән, менә шушы гына дару ярдәм итә дигәнне алар интервью биткәнен тапшырып чыгып китәләр инде шул даруны аларга. Менә ничәнче елда булды ул грипптан беренче генә чыккан вакытларда. Мин хәтерлим әле, су буе чыгып, мин аптекага кердем, маскаларга, анда аптекада урамга кадәр чыккан чират, ул бер генә аптекада удар булган инде. Анда ул вакытта бүтән аптекаларда биткән иде. Дигән ул дару инде, мөһим түгел шул противовирусный дару инде. Ул менә сүз чыгардылар инде шушы гына ярдәм итә икән дине. Аны бүтән аптекаларда алып бетергән иде. Менә шушы аптекага ничектер кайткан ул дару. Һәм кемнәрдер ишеткәннәр, кемнәрдер хәбәр иткәннәр туганнар, шунда теле башкада. Мин киттем инде башка аптекага, масканы алырга кирәк. Maske bilen aldığı aптекада да бар. Мен минем өйдә ике генә дару бар, ул парацетамол белән кетан. Минем цитрамон белән кара тмин. Кара тмин майын даруга китмисең инде. Ул бик файдалы, аны әйтәләр бит инде Коръәндә дә язылган, ул үлемнән генә дә юган диде. Менә син әйтәсең, табиблар киңәштерергә тиеш, даруларны. Менә тагын шундый мәсьәлә бар. Дарулар җитештерә торган компаниялар табиблар белән бик яхшы эш итәләр. Сатып алалар аларны. Әйе, Безнең гади элек менә процентлар инде шундый баллар җыеп булган ул. Менә 90-нчы елларда, менә зарплата түләнмәгән вакытларда менә шундый практикалар булган. Хәзерге вакытта ничек эшләр безнең фарм компанияларның җитәкчеләре, алар профессорларның фикерләрен сатып алалар. Берәр төрле конференцияда профессор менә шушы даруны киңәш итеп, аның яхшы якларын күрсәтеп, выступлениесі. Bir tanış dostum onkolog, ул килгән сайын бер конференция, менә хөрмәт итә торган профессор чыгып әйтә диме, менә бу даругына ярдәм итә. Шәп итеп икенче чыгды. Менә бу икенче хөрмәт иткән шулай сөйли. Шаккатып торасың, менә кайсына ышанырга? Шуңа күрә менә әйтәләр бит нәрсә сатыла дип, чынлыкта да менә бик күңелле күренеш түгел ул. Шулай син ышанган, күпчелеккә синең укытучыларың,
кеңеш итәләр. Менә шул вакытта менә Кагацел буенча мин сторисlarda бер язган идем инде. Минем Кагацел бесплодие чыгарып йөртәләйме? Ирләрдә ул бесплодие чыгарып биргән. Нәрсә ул безнең минем бик хөрмәт иткән безнең минем күчтәм фармаколог булып санала ул да иң беренче менә шул выступать иткән кеше. Кагацел белән мин, например, таныштырып иткән кеше инде. Кагацел биттерелде, кирәк берлек. Побочкасына сөйләм бит инде. Бу дигә, бу дөресен сөйләм. Ну, аның Ул ярдәм итә менә бу урынга. ул чынлыкта ул ярдәме дә аның ничек әйтим, не исследован. Тикшерелмәгән. Аның ярдәм итәме, юкмы икәнен дә бер кеше белми чынлыкта да. Шуңа күрә андый даруның безнең илгә килеп керүе ул безнең законодательный яктан да безнең дарулар мәсьәләсендә Сатып алынган кемдер? сатып алынган, аннары безнең тишекләр күп. Менә шул вакытта белмим, сез карыйсызмы, юкмы, менә Катя Конусова дигән блогерны беләсезме? Юк, Ул бик зур популярлык алды, Femme Fatale дигән. Аңладым, синче блондинка, Һәм ул бит нәрсәгә килде менә аның тикшерүе, менә мин бик гаҗәпкә калдым инде. Безнең антибиотик булып чыгудан бигрәк безнең Роспотребнадзор ул бит сыворотны тикшерүгә алды, ләкин ул анда антибиотик бармы икәнен тикшерә алмады. Уларның составка туры киләме, юкмы икән Роспотребнадзор тикшерә алмады. Чөнки безнең методикалар юк. Методикалар кертелмәгән Роспотребнадзорга. Роспотребнадзор ул безнең сәламәтлек өчен безнең ризыкларны тикшерүче. Менә шул вакытта методикалар юк. Методикалар аны димәк беркемнекне тикшермиләр, ул Femme Fatale беркемнекне тикшермиләр. Шул вакытта сертификатлар алучы косметик компаниялар сертификатлар ала икән, анда алар тикшермиләр икән, аның составында язылган әйбер бармы, юкмы икән, аларга тикшерү кирәк түгел. Бу безнең законодательно ушулай зур тишек бар, косметик өйләр дигәндә. Һәм ярый үзенең җаваплылыгын үз өстенә алып, әгәр ул нәрсә язылган, шулай бер ул кертсә составына. Әгәр ул җавапсыз кеше булса, ничек ышанырга кешегә? Мин үземдә кешегә ышаныч, бик югары дәрәҗәдә дип әйтәм, ышанмаучы кеше чынлыкта, әйме? Миңа кешегә ышануы авыр. Миңа шуны караганнан хәзер мин косметика карыйм да, мин уларга куркам чынлыкта, хәзер нәрсәне алырга ярый, нәрсәгә алар составында язылган әйбер генә булмаска мөмкин, анда ләйн киңрәген булырга мөмкин. Кем белә аны? Ну безнең хәзер даруларны да шул тикшерәләр. Аның зыяны юк дигән генә шәп безнең. Зыяны юк. Файдасы бармы? Файдасы бармы, юкмы? Ансы уже тоже кызык. Юк, бар дарулар, төрлесе бар. Күпчелек менә безнең хәзер менә мин аптекага кирсәм, мин аңда шамалыйм инде. Безнең шул вакытта менә ашказаннан алмагер, менә шундый влажнейший бала көчәй белән, аларның составында бик күп алюминий булырга мөмкин инде. Шулай зарарлы нигә ул тоже бик кирәк әйбер түгел инде. Шуңа күрә ул даруларның бик күп булуы, аларның Каян белергә мөмкин, нинди даруларны алырга, нинди алмаска. Синең блогыңнан блогны язырга кирәк. Язсам бәлки буладыр. Докторларга, врачларга язырга да авыр бит. Аларга бит комментарий яза башлыйлар сразу. Ага, булай нигә яздың, нияттең дигән. Асыгә күбрәк прививка мәсьәләсендә дә яза алмыйсың син инде. Яза мин кыен сорау. Мин аны белмим, мин аны язмас идем. Темага чөнки мин нинди фикергә кирәк? Мин прививкалар ясарга кирәк. Бигрәк тә менә бик куркыныч авыру дип инсаны мин үзем өчен прививкалар ясала ала торган авыру ул Полиомиелит ул безнең инвалидностька һәм үлемгә китерә торган авыруларның иң куркынычы да. Шул вакытта без әгәр менә ясамыйбыз икән прививкаларны, шул вакытта корпоратив краснуха, әйме, менә безнең хәзер Казанда беләсезме, юкмыдыр, вспышка кори бара. Чөнки прививкалар ясалмый. Чөнки прививкалар аз ясала инде. Шул вакытта менә прививка ясалган кешеләр дә авырый, кызганычка каршы, әйме. Ну, эпидемияга китми. Ул эпидемияга китми. Эпидемия булса, түгел. Син каршымы прививка? Прививкаларга бер дә каршы. Прививкаларны ясарга кирәк шунлыкта, менә общий анализ крови, менә кан анализы, моча анализына тикшереп түгел. Тикшерергә кирәк менә шунлыкта күп балаларның проблема хәзер мин күрәм, шул вакытта үт куклары эшләмәй. Сәламәйнур, ансы нәрсә?
желчный пузырь. Оларда ул эшләми шул. Менә без аны да тикшерәбез. Ул хәтта бик гади бер. Питаниесен карарга аның белән шөгыльләнергә мөмкин. Шул вакытта бар безнең анализлар менә токсиннар ничек чыгып торганын тикшерә алабыз без организмда аны тикшерергә кирәк. Әйе, ул анализлар беренчедән безнең кермәгән бесплатный медицина һалмаяска стандартларга кергән. Һәм икенчедән алар арзан анализлар түгел, ләкин ул безнең сәламәтлек. Чөнки чынлыкта минем күргәнем бар, мин аларны беләм, ул балаларны прививка ясаганнан соң откат бар башланган, шул развитиелар тоткан һәм шул вакытта бар балалар аутизм белән нәрсә генә әйтсәләр дә официаль медицина бар андый балаларга. Именно прививкадан соң булгансың инде. Алар сау сәламәт булып тумаган инде. Ләкин алар прививка үзенең ясала башлар адымнан. Прививка ясала безнең адымда, син аны беренчегә күрә алмыйсың. Бала ул синең башка балалардан күзәтеп кенә, карап кына син аны әйтә алмыйсың. Ул бала туганмы, юкмы. Ләкин прививкалар ясый, ул көчәяргә күбәяргә мөмкин. 3 айда беренче прививка кырдыйсы салайым, шул прививкадан күпчелек мөмкин балаларның әгәр реакция була икән, алар инде башларалар бик аты елыйлар, бер туктамыйча алганы салганы белмичә. Минем бар бер бала соңрак ясала башлаган прививкасын нидән ул инде үрмәли башлаган бала, ул нитеп башын идәнгә булай иттереп бәреп ятадырган. Шул хәлдән баш авырты дигән аңлата инде ул бала. Мин шулай дип уйлыйм, чөнки бала әйтә алмый аның баш авырткан чөнки елый да шулай булып бар дәшәләр. Шуңа күрә куркытасың килми бер кешене, ләкин без әкрен-әкрен китә барабыз. Хәзерге вакытта шул точка старта дигәндә торабыз инде. Медицина стандарт булмаска тиеш, медицина булырга тиеш индивидуаль. Һәр кешенең үзенә туры килә торган. Шуңа күрә руслар әйткәнчә истина где-то посередине. Шуңа күрә прививкалар начар, прививкалар бик әйбәт дип тә әйтеп булмый. Һәр нәрсәнең үзенең бар. Кара ягы. Менә мин ничек прививкаларга карыйм, әгәр дә сәламәтлегең бар икән, син аны яса, син аны үзең өчен дә ясамыйсың, син аны гомумән халык өчен ясыйсың, теге эпидемия китмәсен өчен. Үзең өчен дә ясыйсың, например, шул полиомиелит. Мен хәзер полиомиелит белән краснухны яңарталар бит, әйме? 10 ел үткәчтен полиомиелитны ясыйлар һәм тагын нәрсә. Полиомиелитны түгел, корни ясыйлар. Һәм яңартырга кирәк берничек тә пока җитеп. Син академиясен әйтәсең дә, наверное, 10 елдан соң дигәндә. Чөнки ул 10 елдан соң түгел, 33 яшьтән соң корни яңартырга мөмкинләр кемгәдер. Миңа әле 33 яшь. Миңа уже Алсу дустым, рәхмәт сиңа, бик кызыклы булды бу. Кирип киттек бу темага. Көтелмәгәндә име? Фотографиядан медицинага. Шуңа күрә сиңа бик зур рәхмәт сезгә чакырганга. Мин бик шат безнең татарлар арасында шундый зур, грандиоз дип әйтим инде күләмдә 12 сәгатьлек эфирне мин русларда караган идем түгел. Булай мин бик гаҗәпләндем, мине чакыргач бигрәк тә гаҗәпләндем. Сиңа бу проекттан үземнең өлешем бар. Беренче татар эфирда мин катнаштым дип сөйләр сыйлыкларга. Әйе, беренчедән татарлар арасында мин бер үзем идем. Рәхмәт. Син белән орыш. Рәхмәт Безнең киләсе кунагыбыз, ул сезгә таныш булган дип өмет итәм инде. Айнур Әхмәтов. Ой, Айнур булса мишек. Айнур рэпер. Әйдә, Юк, шын дөресен әйткәндә мин чыннан да Кызлар, сезгә кирәк булса, сез мөмкин барып ашап китергә. Юк, без ашадык, мин Без шәйгә. Миңа да Сиңа шәй ясап китерер, пожалуйста, рәхмәт. Дуслар, исәнмесез. Синеке ничә? Синеке бирсәң. Сәлам олимпийский, 11 кеше. Карагыз, безнең монда һәрбер кунаклар киләләр дә инде үзләре турында. Үзләре белән журнал алып киләләр. Бу мине әни алып килгән журнал. Мин күрәм әле монда күп журнал бар. Безнең монда, мин аңладым, монда поле чудес кебек кеше нәрсәдән алып килә. Син сөйләп безгә. Мин бик
Билиминне. Бик матур бер нәрсә. Безгә монда килгән кешеләр үзе турында бер-ике сүз әйтеп киттеләр. Шуңа күрә сиңа сүз, Айнур, син кем, каян, нәрсәгә, нишләп дигән сорауларга җавап бирсәң иде. Сез монда комментарийларны укыйсызмы? Аларга җавап бирәсез. Мин эштән килдем. Шуңа мин эфирны карыйм. Анда күп кеше яза. Безнең хейтерлар анда күп язалар. Алар башта безнең комментарийларга видео астында нидер Хейт язалар. Анан безгә нидер сөйләшеп шулай милы язып утыралар. Вәгалейкум ассалам дип язалар безгә монда. 12 сәгать, сез кызлар да йөтә, без шундай, уже 5 сәгать үтте. Яңа сәгатьнең 5 сәгать. Айда. Айдар Рахметов. Галимов. Бик ярата Айдар Галимовны, шуңа күрә ул кисә мин каршы түгел. Без монда баклажан антикафасында Айдар абый Островский 21. Кем булса да Айдар Галимовка язып җибәрегез әле. Икенче код. Килеп китсен, без аны көтәбез, яме? Мин Лейла диерсез. Мин бер туйда булган идем, и Айдар Галимовның кызы белән менә бер өстәлдә утырдык. Менә Аның кызы нәрсә? Айдар Галимов иде. Кирәк иде. Мин шул кызына әйтәм, Лейла Лероновны беләсеңме? Ул да синең кебек. Кем соң? Таныш язучының шундый Танылган язучының. Мин башкортча сөйләшә, сөйләсә. Арада башкортлар. Башкортлар бар. Лейла, алсу ике башкорт. Безгә хут дип булырга әйтергә булдык. Әйдә, сөйлә инде Айнур, кем син, нәрсә, нигә, почему, за что? Мин үзем Казанга 2016 елда Санкт-Петербургтан күчеп килдем. Монда хатын белән без монда күчеп килдек. Чөнки без татар милләтен, инде татар мәдәниятен бик яратабыз. Һәм безгә кирәк иде менә шул татар средасында, атмосферасында. Сез мин бер сүзне русча әйтсәм, Рушмагыз инде кешемне. Сез языгыз тәрҗемән. Менә хәзер язсагыз була иде тәрҗемәне. Мин булай яратмыйм, менә Айнурга кирәк иде. Мин татар телен укыйм, өйрәнәм, сөйләшергә, ничектер Практика җитми, практика җитми. Монда бик кызык фикер. Менә Питерда анда татарча мин күбрәк сөйләшә идем. Чөнки анда кешеләр җыела, аларга кирәк менә татарлык. Монда Казанга килдең, без килдек бит монда уйлап, монда шундый күп татар әйберләр була. Монда татарча беркем сөйләшми. Һәм үзегезгә татар әйберләре барлыкка китерергә кирәк булган. Һәм монда шул татар оешмасылары да юк. Икенче өлкәләрдә анда татарлар җыелалар, ниндер оешма эшлиләр, яшьләр оешмасымы, уллар оешмасымы, ничектер ниндер кичләр була, ниндер бийләр, җырлыйлар, сөйләшәләр. Безнең Питерда үзебезнең оешма булган иде. ОТМС дигән, Объединение татарских молодежи Санкт-Петербурга, татарча бүтән Санкт-Петербург татар яшьләре форум. Санкт-Петербург яшьләр инде оешмасы шулай дип. Һәм без анда төрле шундый чаралар кызык эшләгән идек. Һәм без 2016 елда уйлап таптык, минем дусым белән Наил Шабанов монда Безне караган. Шундый без Питер бит ул алда. Сездә монда Казанга ул авыл кебек 3 елдан гына, 5 елдан гына нидер трендлар килә, менә бик күренә. Мин шундый кофрада 3 ел элек йөргән идем. Хәзер Лилә шундый эшләр синең мода килеп җитте. Һәм без һәр атна дуслар белән 14-15 еллар без җыела идек татар өстәл уеннарын уйнарга. Менә бит бу юк. Мен анда Адилә хатының яза, син Без шул җыела идек өстәл уеннарны уйнарга. Һәм без уйлый башладык. Менә не без бит җыелабыз, уйныйбыз. Менә татар уеннарын алырга кирәк. Казанга запрослар җибәрәбез. Google'da izleybiz, татар өстәл уеннары юк. Һәм без Наил белән уйлый башладык. Кызык булыр иде шул уеннарны эшләргә. Һәм без аларны уйлый башладык. Шулай безнең килеп чыкты 3 уен. Беренчесе татарча мафия Хади Такташ. Ул бик популяр булды инде социаль челтәрләрдә, аларны бөтенесе фотога төшерә. Һәм сез ничегез, мин сөйлим. Ярый әле килде безгә. Айнур ул там бер профессиясе буенча, һөнәре буенча оратор, шуңа күрә ул сөйли белә торган кеше.
Әйдә. Алга оратор. Һәм менә инде без икенче уен әкият, өченче уен не сез ишекне япмыйсыз. Это сосы китте дә юк. Һәм өченче уен акыллы көрәш. Без аларны эшләдек тә килдек 16 елда башта татар эшләре көннәренә, аннан бөтен дөнья татар эшләре форумына һәм без шул уенны күрсәттек. Аны ниндер әле проект булган иде, шунда күрсәттек, анда аны күрде премьер-министр безнең кем әле? Мөхәммәтшин. Аннан бер зам Мәгариф министрлыгының замы килде дә әйтте, хәзер кирәк Фаттаховка күрсәтергә алып киттеләр, шул уенны күрсәтергә. Һәм безгә әйттеләр инде, егетләр, кызык проект, әйдәгез сез Казанга күчегез, монда эшләрсез, монда ниндер перспектива булачак. Без күчеп килдек, шул уеннар белән bütün акчаларны шунда тыгып бетердек, шул уеннарны эшләдек. Кемгә кызык, Инстаграмда табыгыз, кул уен, COOLU. Кул, да, кул инде, круто. Клёво. Уен. Безнең шул, без яратабыз каламбурны, шуңа Урдак ТВ-дә Урдак һәм Дак Урдак. кул уен. Менә шундый ул татар әйберләре өчен рынок. Окей. Татарлар әйберләре өчен шул рынок юк, шуңа кешеләр күрә дә, кызык. Һәм татарлар әйберләре өчен шул рынок юк, шуңа кешеләр күрә дә, кызык һәм алмыйлар. Шуңа шундый безнең бизнес проект ул үлде. Юк, кеше кызык дип карый да, алмый. Чөнки ул бит типография. Уйнаучылар да юк. Юк, уйнаучылар, алар без ничек алар шул уеннарны регионлар ала башлады. Потому что чөнки регионларда ул кирәк, регионларда яшьләр җыелалар да, аларга нәрсәләр эшләргә кирәк. Һәм алар шул уеннарны Татарстан татарлары. Алар җыелды. Кадерен белмиләр. Әйе. Сине бер секундка гына туктатма, пожалуйста. Тольяттига Татарстан татарлары. Алар җыелды. Кадерен белмиләр. Әйе. Сине бер секундка гына туктатма, пожалуйста. Тольяттига сәлам. Тольяттига Алсуга сәлам. Аннан соң кемдә анда сәламнәр җибәрик. Барыгызга сәлам. Анда Айдар Галимовның сәлам әйттегезме? Айдар Галимов туры сөйләгән, көтәбез дип яздым. Айдар Галимовны көтәбез микән? Островский 21-дә. Утырабыз. Клажан антикафесы. Кем булса да, телефоны булса, Айдар абыйга шалтыратып әйтегез, без монда дип, яме? Гомумән без Баклажан антикафесында, менә Айнур Баклажан антикафесының даими йөрүчесе. Син дә атна сайын киләсең. Әйе. Менә Питерда шундый минем ниндер görevгәдәт бар иде, шулай йөрергә антикафеларга. Хәзер Казанда да без һәр атна йөрибез. Әйе, монда шәп килегез, монда бик рәхәт, күп уеннар, бик шәп персонал. Сезнең өстәл уеннары бармы монда? Юк, алар бар бер җирдә генә. Хәзер Казанда калды инде. Ул аларда да ватып беткәннәрдер, аны шулай дип уйлыйм. О, пешкән дип аңланган. Хәзер астырасы итә үзе. Түзәрсеңез Без шунда утырабыз, монда ноутбук. Айнурдан китте бу. Хәзер син 12 сәгать өчен шул прямой эфир ноутбукның MacBook'ың синең. 100 меңлек MacBook бетерсәгез битерәм. Дуслар, акча җибәрегез. Бу бит татарлар өчен, татар теле өчен. Нигә ул антикафе дип аталар? Сез килгәнгә Вакыт өчен түлисез. Әйе, монда утырган өчен генә түлисез. Печеньедер, шәйләре бушка. Әйе, сез вакыт. Монда беренче сәгать 120 минут, икенче сәгать 120 сум. 120 сум, икенче сәгать 60 сум. Һәм сез 5 сәгать утырсагыз, сезнең максимум күпме сездән акча алалар? 160 сум. Шулай бит? 160. 160. Әйе. Күбрәк китми. Син монда хоть 10 сәгать утыр, хоть 12. Без 12 утырабыз менә. Хоть ул ничек нинди миңа. Хәер. Ничек булса да, күпме булса да. Әйе. Шулай инде аңладыгыз. Һәм сөйлим. Әйе. Менә без күчеп килдек и һәм икенче безнең проект булган иде, ул Урдак ТВ. Менә бу канал, сез моны карап утырасыз. Без анда ниндер видеоларын төшерә башладык, Алсу белән таныштык. Сез безнең каналга кирсәгез, анда видеолар бар. Вот алга беренче выпускларга аска төшсәгез, сез анда мине дә күрерсез, Алсуны да күрерсез. Без анда шундый форматны эшли башладык. Ниндер хәбәрләр кызык, без аны сөйлибез. Һәм 1-2 елга без аны
ну ничектер ул туктады һәм менә бу елда кызлар белән мин Ләйлә белән таныштым. Чөнки Ләйлә. Без инде менә яңа ниндидер икенче менә ниндидер көч бирелде бу проектка. Сезгә ошый дип өмет итәбез, чөнки без тырышабыз. Сезнең комментарийларыгыз, яхшы комментарийларыгыз безгә инде илһам бирә, начарлары зирәк кенә Илһам. Нашарлары да ниндидер этәргеч бирә. кемгәдер. Миңа бу дигән кыз алгыз бар. Миңа бирә. Ниндидер фикер Антыгымы? Син өстәл уеннары турында сөйләгән. Постоянно перебивать. Без шулай, безнең жанр шундый. Сезгә, кстати, Олга утырырга кирәк. Сез анда син вот так ужап килүсез, уже ничек начарак ишетелә, мин тыңлап утырам. Шулай Без байрак сөйләгән. Шулай. Тракта. Катыррак сөйлисез, акырасыз. Мин шундый сүзләрне сөйлим, алар ниндидер монда Казанда шулай сөйләшмиләр. Мәсәлән, үрнәк. Үрдә дигән сүз. Юк, мәсәлән. Без әйтәбез, безнең мин үзем әтәнле, алар Башкортстанның татарлары. Без әйтәбез бидрә. Монда ниндидер икенче сүз. Без әйтәбез, без әйтәбез карагат, смородина. Буларда карлаган. Карагат. Һәм бездә нәрсә тагын кызык сүзләр бар. Ойырма. Әйдә сездә комментарийларга язылай, пожалуйста, мин бисәдә ойырыла торган сүзләрне. Актаныштан ничек сәер итәләр, Бәйди. бәйди тышканны ничек әйтәләр, Тычканны. крыса, тышкан, ниндидер икенче сүзләре бар аларның. Аны да белсәгез. Ул бик кызык ниндидер мәгълүмат сез ясагыз, без ниндидер выпуск эшләр идекме? Шул кызык бит шул. Диалект. Например, диалект темасына калдык бераз. Без ниндидер менә средний ничек була? Урта. Ниндидер безнең татар тел, ул инде общий язык ниндидер уртак. Үзебезнең авылларыбызда, районларыбызда ниндидер өйләкәләрдә ул тел ничектер аерым. Гомумән татар теленең диалектлары бик бай, һәм алар бик күп. Ул төрле илләрдә шулай. Италиягә баргач, Һиндстанга баргач, төрле илләрдә, аларда менә каршы торган авылларда алар төрлечә сөйләшләр. Һәм мәсәлән Һиндстанда булганда, Һиндстанда яшәп алган кеше димме? Син Кытайда гына түгел, Һиндстанда да яшәгәнсең. Яшәп алган кеше, мин уйлыйдым, менә Һинд халкы бар дип уйлыйсың димме? Һәм Һиндстанда бер телдә сөйләшәләр дип уйлыйсың димме? Индус инде ул димме. Оказывается, аларда нәкъ Рәсәйдәге кебек икән. Төрле районда төрле халык яши. Алар бер төрле йөзләренә карыйсың, алар Һинд димме? Ләкин монда Пунҗаб халкы яши, монда икенче халык. Аларда бит телләр. Мәсәлән, бездә якутлар бар, Якутлар, чуашлар бар. Аларның әлбәттә бер теле бар, Һинд теле. Менә безгә рус теле. Әдәби тел. Юк, рус дәүләт теле, рус теле кебекме? Ләкин менә һәр бер районның үз теле бар. Мин Лебедевне карыйм бит. Сез бит роликларны карыйбыз, без логотипка акчашабыз. Һәм миңа менә бер нәрсә ошамы, аларның ошамы. Аның роликларында ул әйткәндә бер нәрсә турында, Россия турында, ул әйтә урыс. Ул әйтә. Менә безнең россияннар түгел. Безнең урыс правительствосы, урыс военныйлар һәм ниндидер вот шундый националистический оттенок белән һәм без бит инде беләбез, что монда күп төрле халыклар тора. Безнең зур илдә. Бәлки ул белмидер. Ничек уйлыйсың? Юк, мин уйлыйм, ул шундый националист. Безгә логотип ясаса, Мин уйлый башладым, Без бит җыйдык шул акча ниндидер бар. Ул акча җитә инде ниндидер безнең Татарстанның дизайнерларга. Может, нафиг шул Лебедевны. Сез ничек уйлыйсыз? Миңа вот Алар ничек уйлаган билгеле инде, алар комментариядә язалар. Юк, миңа кызык нәрсә шул уйлый. Безгә жиргамы акча, Лебедевка шул 100 меңне. Юк, националистлар өчен кирәкме инде? Менә мин уйлаганча. Яки языгыз, ул бик кызык нәрсә сез уйлыйсыз. Мин кызлар анда комментарийларны куйыла нәрсә? Башмак утана була, үгез түгел. Дөрес әйтә,
башмак. Бездә башмак дип әйтәләр. Тана сүзе гомумән. Ой, Эльмираның шундай матур малайы, мин аны бит беренче тапкыр күрдем. Ул шундай ак чәчле, күк күзле. Эльмира ул безнең иң беренче кунагыбыз. Әгәр дә сез безгә әле генә кушылгансыз икән, бу эфир беткәч тә Башкирия дигәнне әйткәнне яратмыйбыз менә без Асфан. Башкирия, Татария, ул гомумән әллә инде безне түбән синле. Чөнки стан дигәнне бүлеше сүздә ул ил дигәнне аңлата. Ил дигәнне аңлата. Шуңа күрә Башкортстан сөйләш. Ого, Башкортстан. Урду дигән түгелме? Үрдәк урыны. Юк, үрдәк дигәнне аңлата. Үрдәк. Тәбе. И рәхмәт Айнур дигән. Ирең дә матур, син дә матур. Бүтән гаиләгез белән дә матур икән. Шуңа күбрәк яз. Ник Төркия диебез бит? Ну Төркия инде. Һиндстан дип әйтәбез. Инди дибез, Һиндстан дибез. Ну, ул просто безнең ниндер төрки сүзләр кирип китте урыс теленә һәм безнең ниндер урыс правилары кирип китте безнең татар теленә. Шулай бит, шуңа без әйтәбез төрк. Ул төркдә әйтсәң дөрестер юкмы? Төркиле, Түркстан. Түркстан. Төркистан. Төрки. Ну, ничектер ятмый. Нәрсәсе кимсетә дир яз. Аны кимсетми менә. Ну, ярар, я сезнең кимсетми икән, мине кимсетми. Безнең Татария, ул ничектер. Юк, мин карадым, первый каналда, ОРТ каналыннан гел татари дип сөйләр. Менә специально Ну, алар аңлыйлар. Бул безнең менә хәзер сезне дә бит ул задевает татари дигән. Мин ораторское мастерство дигән дисциплинаны алып барам һәм мин аңлыйм. Ул менә кешене әзрәк ничек инде, ну, ниндер мөһим булса кешегә берәйбер, и син аны специально вот казып чыгарасың. Һәм шундый реакция була. Алар да инде аңлыйлар нәрсә. А так без забили бы, все. Просто, не шулай итәргә, просто, забиваем все татари. Пусть Башкирия, пусть. Ул бит монда мәгънә түгел. Кара, Уфаның үзәгендә Башкирия дигән кунакхана бар. Казанның үзәгендә Татарстан дигән кунакхана бар. Дигән мискин алып ташлар. Безнең бар бит. Кайда мискин Татарстан дигән мискин. Безнең бар бизнес үзәк. Татария дигән. Ершова урамында. Мин уйлыйм, ул бит совет вакытында Татария, Красная Тартария, Кызыл Татария, шулай бит. Ул һәм шул инде Европа карталарында язганнар бит Тартария, шулай итеп. Европада язганнар Татария, шулай бит. Рәхәт комитетларда. Татария. Ну, окончаниесе да инде ие. Play язабызга Артемий Лебедев Хованский ясады инде бер логотип. Нинди наркоманский трип булды. Аңлыйсызмы? Ул безгә дә наркоманский трип ясаса даими, ул безнең өчен инфоповод булачак. Хәзер мин фикерне аңлатам. Без ничек уйладык? Менә без ул бит безнең татар телендә шундый хәл инде. Сез аны беләсез, мәктәпләрдә юк, кешеләр әтәниләр әскалды бит. Һәм официаль түгел. Шулай бит. Ну, ул бит инде ничек... Сәгатьләр әзәйдә татар телендә. Һәм ул аны мәҗбүри укытмыйлар. Аны үзең сайлап алсаң, укыйсың. Сайлап алмасаң, рус телен. Ул дәрес булмый. Ну, без бит уйлыйбыз мәҗбүри ул кирәк дип. Шулай түгел. Не в тему моны использовал. Инде, һәм нәрсә мин әйтә башладым? Лебедев турында сөйләсәң. Һәм безгә кирәк инфоповоды. Шулай, күп кеше... Тыңлагыз менә хәзер бөтенегезгә аңлата, Айнур дөрес итеп әйтме. Сез сорауга бирәсез, Лебедев кирәкми дип. Нәрсә кирәк икән? Хәзер аңлатам. Без аңлыйбыз инде кем ул Лебедев. Без аңлыйбыз, нинди ул кеше, ничек ул акча эшли, һәм монда фикер икенчерәк. Без шул логотипны анан алсак, безгә ул зур инфоповод була. Ул күп кеше яза. Ул федераль СМИлар язарга мөмкин. Һәм шундый инде вот посыл, что татар яклаучылар Лебедевтан логотип сатып алдылар. Һәм бик кызык, нинди ул логотипны эшли. Һәм ул алама эшләсә, ул безгә тагын инфоповод. Без шулай видеоны куябыз да һәм әйтәбез, карагыз, нинди алама логотип.
Dürüst yazgansız idi. Biz 100 mingga mana bu logotipni Ay başlasa biz onu indi nechtir yürütamiz. ismi shu O bütün kış şulay işleydi. O Xavanskiyda ham Usachov. Usachevda şulay. Usachev. Ay olar şulay şu logotiplarni nechtir ondan olalar indi. Ay ismi uchun deb yozganlar, ay ismi uchun. Infopovod uchun bizga mana qarag'iz, federal повесткада tatar tili problemalari turida вообще bir narsa yo'q. Ну yo'q и все. Вот siz qarag'iz, yo'q. Bir kimda bir narsada. Biz уже yozgan edik, ningdir, ну shunday press release qo'ydik internetga, что bizga kerak Lebedevning logotipi ham ko'p SMI yozdi shuning turida. Endi вот infopovod ketdi. Hozir siz Google'ga kirsangiz, yozingiz tatar til, inglizcha birga tatar til, shu statiyalar ichiga tatar til logotip Lebedev. Siz ko'rasiz, ko'pmi kishi uni u shu xabardan to'ratdi. Bunda so'rov beralar. Yigitlar degan sendir endi u. Salam, ne holda yigitlar? Boshqirtsa bo'ldiralar, bo'ldiralar. Ayy, men Boshqirdistondan o'zim, menim aytganlar da Boshqirdistondan, men boshqirt tilin 11 yil o'qidim, 11 tugul. 10 yil o'qidim. Men Boshqirdistonda o'sib o'ylayman endi nechik boshqirdlar ham tatarlar birga bo'lirga tegish. Ular bek tugan xalqlar. Tugandosh xalqlar. Men Boshqirdistonni yaratam. Men Boshqirdistonga kelgach Boshqirt dram teatrina boram, qarayim spektakllarni. Mening eng yaratgan aktyorlari ul Fidan Gafarov, Nuriya Yersayeva ham ikkinchilar. Bizning endi shu tatarlar uchun Boshqirt madaniyati ul tugan shunday endi чужой tugul endi. Menda ул endi shu nasionalistlar endi shunday o'yinni jiberdilar, что ular tatarlarni onda gasib Boshqirdistonda bizning tatarlar yaratmalar boshqirdlarni shuning uchun ham endi надо признать, что Boshqirdistonda shunday hal bor, onda nindidir вот противостояние bor tatarlar boshqirdlar orasida. Do'stlar, qarasa, G'ofitingiz bu tema bek qiziqli albatta. Mening opam kelganimi, u ish bola bilan kelgan. Shun u hozir bir o'rndan shuni pishib kelganda endi men bolalarni qarab turam. Shu munda keladi, sizni ishingiz motor deb yashirsiz endi ham. Atama savol bir so'rovimda yo'q. Shuning turda butun narsalar. Bizning sen qolasing, men Leronlar oilasi marafoni davom etadi. Ati keldimi? Yo'q, atisi kelmadi, anisi keldi, Atisi keldimi? Yo'q. Birdan bir yol kuni, bugun yozadigan kun bo'lib chiqdi. Shu an kirib kelmayman dedi. Ya'ni ishlab ketdi va biz Lebi Baboy turida bek ko'p silashdik, o'zi kelib ketgan gibi bo'ldi. Amunda bizning ishratdagi qonog'imiz birsi yilmayib qarab turadi. Bizning bilan bo'lsangiz, siz Adila Ahmatovadan master-klassda olasiz. Bu mening xotinim. Bunda podrяд bizni xotinlar, o'g'illar, amiylar. Men sizga men siylaganim, biz Peterburgdan xotin bilan ko'chib keldik. U tatarcha alternativ turkumda jirli, tatar rock muzikasi, u da tatar tilida. Aysa bu ayda? Ayda. Kadrga kir. Selam Aysa. Selamlar. Yaqinroq ayol. Tavushni qattiqroq eshitdim. Aysa, bunda bizning qo'noqlar o'zlari Bizda zo'r auditoriya, 16 kishi o'tiradi. Ular prям просто qo'noqlar Har kishi bizga qadrli. Men Men Tatar radiosi barchasi TMTV kanalida Hitparat olib boram. Tatar jiri festivalining hozirlik PR bo'ligi yetakchisi ish bola anisi. Tag'in aytib o'tganim tanilgan ish. Biz Leyladan shoklaymiz, sen tanilgan yozuvchi qizi. Labib Yoronning qizi. Tag'in shulay istarga bo'ladi. Tanilgan olib borishning aytisi можно hozir shulay ham mumkin etirgan. Tanilgan olib borish. Shulay bit. Labib abuni shulay taqdim etsak bo'ladi. U Leylagagina shulay ishlaydi. Aysu, mening sana hozirlagan so'rovlar bor. Yani kishi o'yladim, men Leyla bilan da kengashlashdik. Men ham shunday so'rov bersam bo'ladimi? Aytdi, bir anda shunday shap tarix.
Мен де Сен ирең белән ничек һәм кайда таныштың? интернет аша. Қазір инде меніңше бұл кадәр Нинди сайт? күренеш. ВКонтактеда біз аралашып кеттік. ВКонтакте вакытта ул заманда нәкъ менә шушы ВКонтакте социаль челтәренең иң шундый теге пигі дип әйтегендә популяр чагы ул вакытта. Һәм без аның белән интернет аша танышып киттек. Ләкин ул вакытта ук интернет аша танышулар нормага кирип бара иде. Бу 2000-дә так. Хәтер хаясы. 2000-дә 2010 ел әйе бу әле 2000-нче еллар башында интернет аша танышу бик сәер булып тоелса, һәм алай танышкан кешеләргә, әле танышкан түгел өйләнешкән кешеләргә сәер сынып карасалар, инде 2010 елда бу барыбер ничектер норма кебек кабул ителә иде. Хәзер инде гомумән башкача мөмкин дә түгел кебек, башкача танышлык та булмый кебек минемчә. Сез утырасызмы ниндидер приложениеларда? Баду, Тиндер, Анайым. Онаем. Минме? Сиңа кирәкме инде? Мин кайдыр Сиңа инде яңа ощущениелар өчен генә. Юк, менә шул шайтаншып киттек тә, аралаштык та, очраштык та, озакка сузмый инде Айлада кырып җибәрдек. Нәрсәгә аны инде ул андай яшьтә шуның хәтлеге генә теге озак йөртер вакыт түгел. Чөнки теге Инде әйтәм алсу, сиңа интернетта утырырга кирәк. Син әйтәсең глубинный почта, Һәм глубинный почта. киләсе Юк, мин анда шундый максат белән утырдым. Берсен әйткәндә чынлап та үз ярымны табу дигән максат. Чөнки теге булай гына утырып табу. Кем эзли шул таба? Кем эзли, шул таба, мин максатча. Язгыз. Нәрсә үзем әйтәм? Үзем эзләдем, һәм таптым. Син шулай юк, әйе. Мин карында бит тотыр икән. Һәм минемчә иң мөһим критерийларның берсе татарча сөйләшүе иде. А син ничек Мин үзем эндәштем аңа. Татарча, бит татарча җавап бирсә, булды. Син беренче яздың. Юк, анда еще кеше булган, ул да сәлам, привет, удалить. Сәлам, привет, удалить. 23 февраль иде. Бәйрәм белән дип яздым. Хәмитем рәхмәт. Татарча нормально язсам әйтә. Була. Юк икән. До свидания. Син ВКонтактеда миллионлап кеше. Ничек таптың син аша Давасан инде. Секреты. А ул нәрсә эшли? Ул төзүче. Әйе, ул гомумән безнең өлкәдән түгел, ул төзүче. Төзи дип әйтгәндә, монда йортлар төзи түгел, җиргә кагылышлы коммуникациялар белән бәйле. Эше, бик катлаулы эше. Инженер. Һәм кызык. Инженер, эшмәкәр, ул нәрсә? Эшмәкәр дип әйтеп була, чөнки аның үз Үзе бизнес. Эшмәкәр инде. Сез ирегез белән башка өлкәләрдән булган бер комачаулык. Ул кайдан? Үзе Казанлык. Өлкә дип, Өлкә дип әйтелгәнгә, ул эшләр. мин иҗади кеше, ул җир кешесе дип әйтелгән, мин һава кешесе. Бу тулы мәгънәсендә һәм безнең йолдызлыклар буенча да шулай. Ул аны стихиялар бар бит инде. Ул стихия буенча да җир, үгез бозау, мин игезәкләр, мин һавада. Бәлки теге мине эше күрешенә кайвакыт. Кара, мин дә игезәкләр. Димәк, үгез бозауны. Үгез бозау безгә бик күрекле битми шул. Ягәр дә син инде шулай итеп эзләмәкче буласың икән, син сукыярлар үзебезнең стихиядән күбрәк инде. Сезләргә тиеш дөресен әйткәндә, монда инде безгә компромиссларга барырга туры килә. Чөнки үгез бозаулар алар берникадәр шунда җир кеше булгач, алар прагматиграк, ә без хыяллы кешеләр. Син һавада йөрүче дисең. Әгәр комментарийларда барышабыз. Берничә кунак элек сезнең әниегез менә бу урында утырган име? Шулайдыр әйе. Айсылу безнең төпле. Ул җаваплы кеше дип сөйләде. Син үзеңне һавада йөрүче. Әйе, мин шулай итеп бөтенесендә үземдә без игезәкләр. Игезәкләр дә бик күп. Анда ике генә түгел, анда анда шул нәрсә генә юк. Шуңа күрә бер өлешем җаваплы, берсе каян йөри. Кара, менә сорау да бирәләр безгә. Кызлар, урамда танышалармы хәзер? Бәйләнгәннәре бармы? Урамда эндәшәләр. Миңа урамда эндәшәләр. Аннар асоциаль челтәрләрне мин дә гомумәндәш, мин куркам кирергә директларга, анда ВКонтактеларга. Ну, син бит кара, аңлат миңа. Анда язылган. Мин Татарстан кешесе түгел. Син бит монда бик популяр. Шулай бит? Бик популяр дип әйтәм Син дә мин. Давай уровень инде. Мунир Рахмаев яки Гүзел Уразов син кайда нинди? Шунда хәйдер шунда дип уйлыйм. Чөнки җырчылар алар популяррак барыбер. Җырларга кирәк бит.
Жырларға керек, әйдеңіз жырлаңыз. Бәлки біз қазір танып кетербіз тезгене. Ол турыда ну, музыкаль білім бар, нәрсе қылмашалы мен білмеймін. Әти шағыр, өзім музыкаль білім бар. Бір язмай болса да. Айнұрны хатын yazın. Мен ойладым сен не көрсетесің, да? Айсылу сен қайдан деп тасырлар? Мен Қазаннан. Сіз язығыз ютубта Айсылу Лерон, анда бик қызық лекция қойды Айсылу сөйлей, міне мен Қазанда өсіп татар тілін білемін. Рус садигына еріп, бетәлі ол. Тоқта. Рус садигі. Екінші гимназия. Екінші гимназияда оқыдық. Ол татар гимназиясы? Ол татар гимназиясы қазірде шу. Бұл гимназия, бұл мен Қазанда қазір бірден бір татар тілінде тулысынша білім беруші гимназия. Хан мың шушы гимназияда менің қызым. Зор қызым. Екінші класста оқи. Шул гимназия класында қазір татарша болған бақшасында ашылды мен 3-4 неше ел өтіп. Біз анда ашылуға Фердені берген енгізді, мен Фердені ол бақшаны тәмамлап, енді қазір 2-ші сыныпта білім алар. Бик зор конкурс білен, конкурс түгіл енді, но тілеушілер. Лейла кірдеймі, балалар жоқ. Телефонда жоқ. Bizə kommentariy qorarga kerak. Yok, hadi şuraya. Düşürək. Mesela çırağı foto mu? Selfie. Yaratам. Шуңа күрә шундый хәлләр. Балалар турында сүз китте. Син киләчәктә, син эш бала әнисе битендә. Фәридә, Нурихан, син барысында белән. Син менә киләчәктә аларны кем итеп күрәсең? Әгәр дә һөнәр буенча әйтсәк, бер нинди андый хыялларым юк. Кем буласылар килсә, шул булырлар. Нинди өлкәдә үзләрен күрәләр, үзләре шул юнәлештә инде белем алып, Benim en mühimi tırış bulsunlar, maksatçan bulsunlar, kişilikli bulsunlar, bәхетле bulsunlar, hünerlerinde bir işin bittiği günlerdir anda. Etiler eteydi. Birisi vraç bulsun idi. Vraçlar. Birisi militsioner, birisi pazarный. Şol şekilde en hazır tüylene turgan, akşaşlar bulatran. Программист. Программист kerak bo'lgan. IT ülkede işlevişler hazır bir Сиңа Лейла әйтәм, biz Лейла белән китәбез Калифорниягә программистка укырга. Лейланың IT бүлегенә Ничәсе? Польша. Шикелле датларда мәгълүмдер инде. Data science турында. Агора мин шундый сорау туды, син исемләрең нидә булган? Фәридә, Нурихан, Сәйдә. Вообще же не банальный, шулай. Ну, ул диге Ришат Ринат түгел. Син шуны ойлап тап. Беренчедән мин максат, чыннан да кабатланмый торганрак исем булсын дигән, татарча кабатланмый торганрак исем булсын, ләкин менә Сәйдә мәзлекне тормахну. Сәйдәләр күбәя башлады. Наверное, после Ну, мен шул без Мухаммеджанова шулаймы? Шулайдыр дип уйлыйм. Сәйдә Мухаммеджанованың җиңүе һәм ул мен беренче каналда чыгыш ясавы инде бу исемне популярлаштыруга үз Нурия Ирсаева бар. Нурихан безнең Нуриханны мин ничек уйладым? Диге таңладым. Ничек итеп уйладым мин Нуриханга килгәндә безнең бабай мәрхүм инде Нургаян уйлаган идем Нур булсын диде исемендә. Уйлыйм төрле нурлар күп инде. Дөресендә Нурлар бик күп. Халик ничек эше ул? Нур да бит инде һәм тагын башкалар. Уйлыйм бөтенесендә уйлап бетергәннән соң Нурихан дип искә төшеп китте дә. Нурихан нимчә берәүгә дә күп туйла башлады. Нурихан Фаттах килә дә, аннары бит бер кеше кушмый бугай бу исемне. Шайтырып Нурихан дигән исемгә тукталдык та, аннары берничә елдан менә берничә елдан менә 2 ел үтмә Сабантуйда бер килгәндә бер әти кешенең әйтә, без сезне Нуриханга карап, Нурихан куштык бит әле дип. Исемдә кер. Менә бит. Ну бер караганда бик матур исем. Әнигә юк, кушсыннар, ләкин бар сирәк исем булып калачак. Өченче? Сәйдә Фәридә. Фәридәнең дә үз тарихы бар. Минем иң яраткан китапларымның берсе дип әйтгәндә, әсәрләрнең берсе. Гарри Поттер. Юк. Ришат Нуригин язган Чаллы кушы. Птичка Певчик, ана төп геройы Фәридә. Анда бит шул сериалда Фәридәне ул татар кызы уйнаган. Беләм. Анда татар кызы уйный.
ничегеле Айдан Айдан, исеме. Айдан Ул уйнады. безнең видео бар, топ 5 иң матур татар кызлары шул топ 5-тә ул бар, карагыз. Һәм мин подписчиклардан сорыйм әле, менә без хатын белән уйлыйбыз, мин исем топ эзлибез балаларда. Синең исемнәрең һәм сез Минем үзе исемне китереп биргән. Асылы Лерон бергә шулай кушып малайга. Сез языгыз әле зинһар өчен ниндидер матур исемнәр, нинди татар исемнәре, менә ни заезженный бар шул. Менә минем төркем бар. Киңәш кирәгендә беләсездер бәлки Инстаграмда анда исем нижний подчеркивание к дип керсәгез. Ага. Анда шундый күп А яз исемнәр. әле зинһар. Анда безнең посттар Комментарийга. Аккаунтның исеме. совет киңәш. Менә шушына керсәң исем, ну хэштег бар дип Ай-яй-яй. нажать итеп поисковикта исем Совет киңәш арасында нәрсә? шулай астына совет киңәш. Менә шунда исем, хэштег белән керсәң исем астына сызып КК һәм чыга анда, менә шушы анда чыга бик күп постлар шушы темага. Менә исем бу ярдәм итегезләр табырга исем яза аласың. Анда хәтта менә әтисенең исеме шундый. Әтисенең исеменә туры китереп эзлиләр анда. Безнең игезәкләргә Менә аерым шундый логиканы тотарга, например, мәсәлән, син аласың ниндидер фамилияны, Ов, Ев киңәйдәсең дә, и аласың. Ну, например, Тукаев, Тукай исем булырга мөмкинме? Исем бит инде. Жәлил. Исем. Ну Җәлил бар бит безнең уен. Ул Жәмил. Ну Җәлил дә Җәлил дә бар. Кара син әйтәсең. Менә шундый исем сайладым, шундый уйладым. Ирем катнашмады. Катнашты, бик катнашты. Сәйдәш исем. Сәйдәш исем бар әйе. Яхин. Сәйдәш Рөстәм Яхин. Лерон исем булса. Менә мин баланы Лерон Айнурович. Безнең бабайның исеме Лерон. Ул яши Мөслимдә. Аның юбилее булды. Августта гына. Аның фамилиясе нинди? Аның фамилиясе Лерон? Лерон? Юк, андыйлар да булган. Юк, хәзер тагы безнең фамилия татарга шундый гадәт булган элек. Бабаның исеме, атаның исеме фамилия дип алынган. Ул үч төрк Әймен бар. әтидә бит инде башлангычта паспорт буенча ул Лемон дип языла инде. Әнистан кушкан исем Ленарис. Шуннан соң Үч исеме уже. Әйе. Ләбиб бит инде псевдоним булды. Менә шул 3 исем инде. Бу һәрбер исем буенча төрле кешеләр эндәшәгән. Әгәр дә Ләбиб дип әйткән, димәк бу иҗат кешеләр, шушы иҗады ягына бирүче кешеләр, дуслары, хезмәттә коллегалар дип әйтгәндә, Ленарис дип эндәшәләр икән, бу туган тумачалар. Лимон дип кешеләр эндәшәләр. Ләкин паспортында шулай язылган. Һәм бездә мин дә Лемонова дип инде. Әгәр дә паспорт буенча карасак, Оның вообще исеме ул должен был нинди койдыр. Голливудка китергә шундый исем белән. ну менә Голливуд. Сән анда сән Голливуд. Ну, Брэд Питт. бабаңның фамилиясе нинди булды? Тукта, бабайның фамилиясе Г. Так. Кызык. Кирпешеге. Гәхәлне. Анчык булды әле. Гали Ахмед. Я Г. Галимов. Звонок другу. Бабай фамилияны. Кешеләр белсәгез, языгыз. Монда безнең чиратта кунагыбыз Назлыгөл, яза фамилиялар исемнән чыккан бит татарларда. Әйе, дөрес, Назлыгөл шулай. Һәм дә сорау бирәләр. Беренче татарча укытмыймы? Беренче мәктәп дигән сүздер инде, татарча укытмыймы? Башка мәктәпләр. Безнең Казанда әлбәттә бар татар мәктәпләре, татар гимназияләре, ләкин аларда бар шундый фәннәр, алар рус телендә укыта. Икенче гимназиядә физика, химия, алар бар татарча. Әйе, ул бердән-бер шундый гимназия булып калды Казанда. Анда бүтән фәннәр татар телендә. Ничек сез егеме бирәсез инде? Хәзер әйтәм, былтыр бердән-бер укучы 399 балл җыючы, ул икенче гимназияне тәмамлаган. Егетебез безнең Ничек бара, менә икенче регионда торып, менә мин телим баланы татар мәктәбендә, Татарстанда укытырга нәрсә эшләргә? Мин, например, торам Санкт-Петербургта. Ну, акушергә эшханда нәрсә эшләргә бармы шундый ниндидер вариантлар? Монда Казанда белмисеңме? Икенче синең балаңда бармы? Әйе, мин монда баланы җибәрәм, бер интернат бармы? Яшәп дисеңме? Әйе, яшәргә аны. Актамышта барам дип. Анда 8нче класстан. Татар. Лицейлар бездә бар иде бит. Бар иде. Әйе, татар тел. Аларга бармысың? Эшлим юкмы? Кемнән юк? Интернат белән юк. Менә ул әйбәт лицейлар, татар лицейлары. Анда безнең дә Они яктылар аларны.
siyasi momentlar deb o'ylayman unda. Bilsangiz yozib. Шулай 5-класстан соң, 5-класстан соң менә элек шулай иде ул, ике лицей Казанда бар иде. Берсе аның гуманитарный, берсе икътисади. Шамил Исламов безнең икенче гимназияның нәкъ икенче бинасы шул, анысы гуманитарныйрак иде инде анда. Мусин урамында, анысы икътисади. Менә шушында малайлар укый иде. Малайларның маллары. Камалар интернат шикелле яшәп тә укырга була инде. Кемсе кайсы берсе килеп укый инде Казандагылар. Менә шунда белем татарча, төркчә һәм инглиз телләрендә бирелә иде инде. Һәм алар шушы лицейларны тәмамлаганда 4 телне камил белеп чыгалар иде. Менә татар телен, рус телен, инглиз телен һәм төрк телен. Бу телләрне алар белеп, шатырдатып, менә укырга кергәндә Алмаз исемле егет белән минем сыйныфташ иде инде, алар шунда укып. Без бергә укырга кирдек менә вакытта бит инде иде түгел. Имтиханнар тапшыра беребез. Һәм мин берничә факультетка тапшырдым шулай ук имтиханнарны, берсе аның инглиз теленә бәйле. Факультет иде. Минем анда бик уңышлы булмады. Дип әйтергә кирәк. Имтихан менә аның нишлә ул инде менә шушы белемнең никадәр төпле булуы аңлашыла, сыйфатлы яшенә. Һәм аннары менә мин белгән күп инде минем дусларым аннан. Аларның беренчедән белемнәре әйбәт, шушы телләр буенча. Алар телләрне бик яхшы беләдер. Аннары аларның анда шундый гаилә форматында иде укыту. Һәм алар еллар узганнан соң да гел очрашып, ул укытучыларга йөрешеп, бик яхшы. Монда Назлы Гөлнә язды, Шалыда бар дип. Шалыда әйешеннән дә бар. Безнең Батыр килгән кунакка, ул шул Шалыдагы лицейны тәмамлаган. Лицей дип сөйләде безгә. Блин, что-то вот как-то куркыныч Шалыга кешеләрне җибәрергә. Шалыда нормально инде. Незаезженный исемнәр күп бит. Грубо әйткәндә, шагыйрьләр исемнәрен ансаң була. Мәсәлән, Ну, хәзер иң популяр исемнәр атна сайын чыга ул, ниләрдә яңалыклар. ЗАГС бирәле мәгълүмат, анда топ-3 имени һәм күбесе ханнарга битәме? Юк, хәзер иң популяр, хәзер ничә ел иде? 10 елдан күбрәк булмаса, иң популяр исем егетләр арасында ул Әмир. Әмир. Әгәр дә бер кешегә Әмир дип кычкырсаң, ул булып килә. Биш кешесен килә. Әмир булды. Менә хәйтен малайлар исемнәре: Әмир иң популяр, Камил, Кәрим. Менә бу 3 исем иң популярлары хәзерге заманда, менә соңгы 10 елда. Кызлар арасында популяр исемнәр Әминә, Мәдинә булган мөмкинләштер. Аларда күбрәк ничектер. Әмма егетләр, малайларныкы әйтәм, шушы 3 исем бик киң таралган, бик яраталар бу исемнәр. Ну, кызларныкында әзрәк яраталар, каядыр кирип китергә. Теге татарча түгел, әмма каядыр. Әзрәк шундый сорау. Менә сез ничек Әхметов, минем бабаем Әхмәт. Гарәп исем ялгышмаса. Айнур менә минем исем ул бит. Татар. Татар. Айнур. Айсылу да безнең аңлашыла. Ай, нинди сүз? Наташа. Барысы да аңлашыла. Менә сез ничек кирәк ул? Татарча дөресме безгә кирәк? Яки безгә, гарәп булса да Ну, гарәп белән без бит инде якынлашкан. Минемчә, якынлашмаган. Минемчә безнең татарда инде бу исемнәр бик кирип киткән. Шуңа булсын. Шуңа күрә, бу исемнәргә бер кайсы бер очракта бар тик нәрсәдер ул исемнәр белән нәрсә тагын уйлап чыгарып, гомер безгә хас булмаганнар. Аларның исемнәрендә дә безгә хас булмаганнар бар. Менә шуларны китереп куялар да, аннары ул җиттер сәер яңгырый. Барыбер безнеңчә яңгырамый. Анда исемнәр күп хәзер. Менә арабизмнар дисеңме? Безнең күпме вилләр, Ленарлар, Ринарлар. Ну, это ничек аббревиатура. Ленинская армия мәсәлән. Эльмира. А вот Эльмира ул дөрес микән? Фейк түгелме? Эльмира электрификация мира дип. Булырга мөмкин. Барысы да булган. Ну, матур ишетелә, ул ничектер безнең типа прям Әмир кебек Эльмира, шулай бит. Яки бата Эльмира, менә анысы электрификация түгел. Ике төрле язмыш та бар. Радмир. Ул безнең бар бит инде шундый славян. Дөньяга шулай. Радмир шулай. Аның төрләрендә бар. Менә карагыз, мин белмим, сезнең бабайларның поколениясе, минем Башкортстанда торган, алар вот сугыш вакытында яшәгәннәр, аларның дәсен вот нинди исемнәре. Минем ничек татарча әйтергә? Корт әби һәм Корт бабайлар сугышларда булганнар,
Олар, анда полкта битүрүшө сүйлөшөлөр. Һәм аларга кличкалар биргәннәр. Маша кебек, олар Һәм алар койтканнар да өйгә үзләренең балаларына, менә минең бабай, ул Валерий. Шын. Минең папа Артур Валерьевич. Анан минең әби, нәни, башкортстанда нәни әйтәләр, ул Венера. Ул Вера, а ул үзен инде Венера дип йөрөтә. Һәм тагын икенче әби минең Раиса. Һәм алар үзләренең балаларына биргәннәр исемнәр Артур, Вадим, Лена, шундый нейтраль инде. Гомумән Башкортстанда андый исемнәрне яраталар. Юк, Актанышта без яраталар, гомумән печенье дип. Юк, Балага. но лимон исеме коячак кандай. Шуны кояшак. Ну, не шул шикелле. Менә шундый исемнәр дә бар, класс. Рус исемнәр кирип киткән. Анда бар фикуслар. Бар. Анда. Хәзер көләм, синдер фикус. Отмечается дизлайк. Мин инде аларга biz инде тыныш карыйбыз. Күпләргә сер азмакай мөслим Актаныш якларында фантазия көчле. Анесин әтиеңә лимон ашамаган. Шау. Не ул ләбип алган. Ләбиме, бу ничектер ул вакытта теге иҗади тәхәллүс турында уйлана башлаган инде. Ничек яңгырашлы булсын, кызык булсын. Андай алар иҗатта дусларга уйлаша башлагач, башта килеп чыккан шушы улар шундук ләбипләрен булмаган. Аны тагын дидер вариантларда язгалаган һәм бәлки ахыр чиктә нәрсә ләбипләрен дигән вариантка булганнар. Алар шул яңгырашлы эзләгәннәр бергә эшләгән. Ләбип, Лерон дигәннәр. Менә шулай итеп инде. Күпме Лерон хәзер йөри. Шушы ләбип Лерон дип. Әйдәгез исемнәрдән бераз күчик. Әйдәгез. Бер комментарийны укып китәм. Татарстанда бик популяр Европа исемнәре: Марсель, Марс, Ренат, Рафаэль һәм башкалар. Шулай да бар. Популяр иде. Мин уйлыйм Рудольф, бу күбрәк Роберт. 80нче еллар, 90нчы елларда барды бу тенденция һәм әкренләп менә ул инде исемнәр кушылмый минемчә хәзер башка. Шундый сорау. Менә син гомумән минемчә, белмим ничектер башкалар өчен татар эстрадасы белән ассоциалешәсең. Ну син гомумән шул сферада. Мин шул өлкәдә эшлим, аларны күбесен беләм, әлбәттә беләсең. Күбесен яратмый күрсен. Менә күбесенең җырларын тыңлыйсыңдыр. Ну, әгәр бөтенесенекенә түгел. Вот сорау шуңа бәйләнгән. Син нинди музыка тыңлыйсың? Безнең радиода инде җырлар яңгырый, безнең телевидениедә тәэмсилләр инде җырлар яңгырый, мин шуларны беләм. Һәм шушы андагы җырчыларны да беләм. Менә әгәр дә инде бар, ләкин җырчылар безнең радио кызларында булмаганда башка җырчылар да бик күп бит инде. Аларын белеп бетермәскә дә мөмкинмен. Җырчылар безнең күп Татарстанда. Аллага шөкер. Үзең өчен менә син идә, син эштә түгел, ТМТВ-ны кушмаган, Татар радиосына кушмаган. Менә үзең өчен нинди музыка? Тынычлык миңа кирәк иде. Менә тынычлык кирәк. Балаларын Эш балайсы. Мин сорарга мөмкинме? Кара, менә шундый кызык сорау. Мин уйлыйм, кешеләр менә, например, икенче, мин инде өлкәләр турында сорыйм. Мин Татарстан кешесе түгел, менә карагыз, икенче өлкәдә тора егет кыз. Алар яза җыр һәм татар эстрадасына керергә аларның шундый хыял бар. Нәрсә эшләргә кирәк? Менә минем хатыным да җырчы, ничек аңа вот кереп китәргә кирәк шул. Хәзер инде каналлар бик күп. Яктан без рәхәтләнеп интернеттан куллана алар. Хәзер гомумән күпчелек шулай эшли дә инде. Бу яктан минемчә җиңелләште. Бер караганда Интернетта чыгарга. Интернетка чыгарга. Ничек менә вот менә хыял бар TMTV-га, Курай ТВ, нинди алар, Мәйдан бар бит шунда канал. Майдан Бар каналлар, татар радиостанциялар, татар каналлары бар. Алар ничек эшли? Ул нинди анда бизнес модель? Аңа бушка керергә ярыймы? Яки аларга түләргә кирәк? Минемчә, беренче чиратта чыгарга кирәк я редакторга, шушы телеканалның яисә радиостанциянең редакторы белән керергә кирәк. Җибәрергә кирәк үзенең җырларыңны. Шуннан башларга кирәк эшне. Анда инде күренә. Кайвакыт син әле, мәсәлән, син түләргә телисең, ә син әйтәләр, юк, син түләсәң дә без сине куй. Син безнең форматта да бар. Ничек форматта булмаскан бит? Һәрбер радиостанциянең, һәрбер телеканалның аның үз форматы бар. Һәм әгәр син бу форматка туры килмисең, син түләсәң. Что должно еще принести, чтобы аларны алмаска? Ну, мәсәлән, Батырны алмаслар. Чөнки мәсәлән безнең радиостанция бу
популяр эстрада жырлары. Мәсәлән, син килеп китерсең инде опера жырларында. Ну, бу формат түгел инде. Онда бит күрсәтәләр, ол планатның роликлары бара. Бу Панк мәсәлән. бу кайсы? Бу майдандан бугай. Койлар күргәнем бар анда. Бутама дидем. Канал. Һәм икесе ике төрле. Шуңа күрә монда беренчеләп форматка да карар. Әгәр син аңлыйсың икән инде үзеңдә анализ бирә аласың. Мин монда туры килми, монда чыгып тормасам да була дип. Ләкин безнең менә теге ничектер радиостанцияларда да яңгырамыйча, тик бер ротациясендә популяр булган бар, җышлар бар бит инде, шул чыгышлар ясап, интернет аша популярлашып киткән барыбер Нурминский. үзләренең аудиториясын җыйган кешеләр бар. Шуңа хәзер бит әйтергә кирәк, кешеләр төрле каналларны куллана. Кемдер телевизорны гомумән карамый, кемдер гомумән радио тыңламаскан. Кешеләр, языгыз әле, сез карыйсызмы телевидениены? Нинди каналларны татарча? Аңлатып китим Айнур бу сорауны ни өчен биргән? Мин аңладым. Син агына җирне тыгып җибәрергә дип. Безнең һәрбер кунакка әзерләгән 5 блиц сорау бар. Безнең вакыт бетәме? Минем сорау бар иде там. Ансаннар. Син бит алып баручы. Мин дә алып баручы булып эшлим, һәм кешеләргә кызыктыр, мин уйлыйм. Аларның туйлары булса, ничек сине туйын Мин туйларын алып бармыйсың? алып бармыйм, мин туйларын аларны оештырам. Ай, менә сине хәзер реклама. Американы шекшәрләр. Ул мишме? Онда потом будет еще крутиться. Шашып калыйк. Әгәр сезнең якын киләчәктә, хәтта бик якын булмаса да, туйыгыз, никахыгыз, юбилейгыз, туган көнегез, яисә берәнди концерт рәвешендә кичәгез планлаштырыла икән, сез турыдан-туры миңа мөрәҗәгать итәсез, без сезнең бәйрәмне оештырырга әзер. Җырчылар, популяр татар эстрадасылары һәм Казанда эшләүче башка җырчылар. Кая язарга? Инстаграм директоры язырга була. Безнең дөресен әйткәндә Праздник Татарстан дигән үз аккаунтыбыз да бар, анда да язырга була. Әйтсәң, директор язырга була. Һәм без аны фотографында, видеографында, бизелешендә. Ключ дигән нә иде? Татарчага ачкычта. Ул менә, например, мин яшим Төмәндә, и миңа кирәк бер артист. Вот шул сезгә язам, сез алып киләсез аны. Кирәк булса, например, минем туйыма мин телим Фирдус Тимаев. No problem. No problem. Там син алып барасың, Төмәнгә киләсең, син алып бармысың? Мин алып бармыйм, ләкин бик кирәк булса инде. Например, күп мисия түләргә кирәк, что син минем туйны алып барасың. Аңлатам. Мин разведу специально, потом живу, чтобы сине... Юк, аның өчен аерылышмасын да була. Кайда бирәм оештыр? Без бит анда оештыралар. Безгә синең теге ЗАГСтагы документтан кирәк, без кичәгенә әйтәчтек дигән. Шуңа күрә монда синең теләк кенә кирәк. Бернинди бәбишә үткәр. Тагын нәрсә бар аны, нинди ашлар бар безнең. Шундый бәйрәмгә дә килергә була. Эшли ничек бәйрәм агентлыклары. Синең бюджет бар бер төрле. Шул бюджетка без әзерлибез программа һәм әлеге чыккан сумманы 10-15% гадәттә ул агентларга. Шуңа күрә син үзең санап чыгара аласың инде. Аңладым, аңладым. Рәхмәт. Языгыз Праздник Татарстана, Айсылу Лерон. Близко общабыз мен, биттеме сорауларым? Путин красавчик. Беренче сорау. Телевизормы, ютубмы? Телевизор. Ничен? Бу блиц. Беренче кеше шулай сорады, ярый. Син просто ютубны на кухне не повесишь, понимаешь? Я сорау просто. Кайын беләсез, синең кухнядагы проблемалар. Без дөресен әйткәндә, һәм мин әйтергә тиеш. Ни өчен безнең телевизор әйтәбез. Мин безнең димәк залда, безнең һәрбердә бар телевизор. Шуннан башлап. Залда һәм йокы бүлмәсендә интернетка кушылган телевизор. Ну нишәптер без Син сейчас хвастаешься, да, просто? Юк, аңлатам. Минемчә бу хәбәр кеше шулай инде. Аңлатырга телим бар бит. Ул телевизорларны алганда, ул заманда ничектер әле, ничектер ул турда уйламыйдыр ягъни, телевизор, ләкин бу яра интернеты булсын дип алдык залга, интернеты булсын дип алдык. Йокы бүлмәсенә. Кухняга нәрсә алды интернет диме? Иң кирәкле урын булып чыкты. Оказывается, мин анда көне-төне ашарга пешерәм. Мин анча әйтмәделәр. Алай буласың, әйме? Син кухняда яташасың. Шуңа күрә мин иремәдәм бу көннәрдән.
булмый булайм әйтәм. Бер нәрсә кара булмый, интернеттан нәрсә карыйсы килә, эшләгәндә мәсәлән. Мәҗбүр буласың карарга телевизорда нәрсә сиңа тәкъдим итә. Телевизор шунаймы? Шакра безгә инде килтерәләр, карый башладык. Махсус бар икән шундый җырланмалар. Куеп җибәрәсең телевизорга. Һәм менә сиңа интернет. Хәзер бар баласы гына калды. Менә сезгә җавап Мин хәзер син YouTube'га күчәчәксең телевизордан. Әйе, каядыр. Ул мен каядыр икенче йортка бәлки күчергән. Айсулның программасы бар, ДК дигән. Ул анда шулай ике. Без анда Ләйлә белән бергә алып барабыз Дом культуры рус телендә ул. Җитмәдек мәдәният өлкәсендә эшләүче, Татарстанда эшләүче яшьләр белән әңгәмә. Менә бу булды. Ул кайсы каналда чыга? ТМВ каналында, Яңасы каналында чыга, Старшинда 11-дә, 15-дә. Әлбәттә инде бөтен кеше карап бетә алмый бу вакытта, шуңа күрә аның YouTube'да тулы версиясе бар. Һәм мин тәкъдим итәм бу менченнән дә YouTube'да карарга чөнки анда ул зуррак, аның тулы форматта чыга, телевизордан аны сез артикулике, Кыскарталар. кыска форматта. Аңлашылды. Киләсе сорау: кыстыбыймы, эш пишмакмы? Ой, нигә урсаулар? Нигә урсаулар? Мин аңлыйм анда кыстыбыймы? Анда шикләү. Әне син сораймысың, кыстыбымы, түбәтейме? Менә шундый сораулар. Кыстыбыймы, эш пишмакмы? Икесендә ашырга кирәк. Авылмы, шәһәрме? Шәһәр. Шалтыратумы, сообщение язу. Сообщение. Син Шәймиев белән очрашсаң, аңа Шашкан бар миңа? нәрсә әйтер идең? Ой, мин аның башын катырмасын, бер сәяси темаларга бер şey дә мин дип әйтер идем дә, мин белән хәтта şey ичеп утырыйм. Тек менә хәлләргә дичексен дип әйтер. Бер нинди теге, алайса бөтен кеше минем шанда барып ман сер сорамакчыладыр. Юк, бер ни сораулар юк дип әйтер инде. Наконец-то әйтер, мин килгән менә беренче кеше сезгә, менә сез сорамыйм да. Әйдәгез, просто şey ичегә. Безнең блиц бетте, шуның белән бетте. Әйе, 5 кенә сорау. Әйе. Һәм соңгы сорау. Соңга безнең 5 минут калып бара. Бу безнең яраткан тема име Ләйлә белән. Менә танылган әти күләгәсендә яшәү ничек? Без аның күләгәсендә түгел. Нидер легәсили постоянно. Күләгәдә кебек кыйгалыш. Юк, Ләйлә әле чыгып кына килә. Шуңа күрә аның хамалыты инерция буенча мин танылган әти күләгәсендә дип әйтәм, ләкин минемчә без Ләйләдә, мин дә, әти дә һәм хәтта хәзер инде әни дә бүгенге шуннан соң без барбыз да гомумән шундый инде үз җитмәк микәнде. Күләк, әйе, күләк ничек бер-беребезгә бәйсез персонажлар. Әйе, автоном дип әйтсәк тә була торган, безне ничек бергә бәйләү дә авыррак. Шул хәтле төрле бер караганда әйе, барыбыз да иҗат өлкәсендә кебек, инде шундый бер сферада. Бер караганда барыбыз да татар теле өчен борчылучылар, менә безне уртак фикерләребез бик күп. Ләкин менә әгәр дә карасаң, менә чынчылар без барыбыз да бик төрле кешеләр һәм безне ничек кайбер очракта мине беләләр, Ләйләне әтине белмиләр, анда әтине беләләр, безне белмиләр, Ләйләне беләләр. Тагын, ягъни инде һәркемнең үз ниндидер аудитория дип әйтү бәлки бик дөрес әйтү, ләкин менә аралашу даирәсе булдырылган. Шуңа күрә ниндидер күләгәләр турында әйтү дөрес түгел. Разделяй власть, алар просто бүлделәр Татарстанда. Юк, кечкенә чакта да сизелмәде. Айсылга сизелмәде. Ләйләгә төште бит. Мин дә сөйләдем, алар торганнар да Лебева бу такой, менә Актаныш бу минеке. Айсылу така, мин Әлмәт, Түбән Кама. Менә булат. Ләйлә шунда кысылып калган да, хәзер мен чиктер. Игра престолов. Кара инде шәп сорау. Йолдызлар күпме тора? Йолдызлар төрлечә. Нәрсә өчен? Бәйрәмгә чакыру турында сүз бара, мин аңладым монда. Шулайдыр. Әйе, бөтен исәпләп чыгара алам, языгыз, кем кирәк сезгә? Ну, мин беләм, например, шул 50 меңгә алып килергә була бер йолдызларны. Бер йолдыз. Дип әйтеп, дип куйган. Шул, әйе. Шул бәйләргә карагач, мин йолдыз түгел микән? Әнә син үзең алып бармысың, җырламысың? Мин аңладым, мин җырламыйм, мин белмим нәрсәгә дә аңламам. Бу әле еще не вечер дип уйладым мин покага. Алып баруга килгәндә мин аңладым, оештыру миңа кызыграк.
Оештыруу процессы. Просто на Леля могла бы быть как рыжий из Иванушки. Хин жерлысын, а ол в конце вот фраза договаривает. А я шулай. Һәм һаман да ул күләгәдә кала торган кеше булып кала бит инде. Ник сез аны кыймай калдырасыз? Нәрсә? Рыжий Иванушкалардан. Самый популярный. Пошылдап, ул Шул качокны билебез онытты. ул өзенә тапты. Ул иң популяр ашаган күрә. Барысы да ул. Пошылдап. Ярый, сулсына бик зур рәхмәт. Яра, китмәсәң ярыймы? Ярый, кал. Яра, рәхмәт сезгә чакырганыгыз өчен. Безне печенькалар белән түлибез, рәхмәт. Печенькаларны балаларга. Арахис. Рәхмәт. 7 меңле. Сезгә рәхмәт шушындый кызыклы проект оештырып, шушындый кызыклы проектлар эшләгәнегез өчен гомумән алга барсын, уңышлы булсын, аудиториягыз тагы да артсын. Амин. Нәрсәле контакты нормаль. Монда Wi-Fi әйбәт. Әйбәтләбез дә ярар. Мин әле бәлки табырмын. Мин күп эзлим таныш кешеләрне табар. Әйтем, мин бәлки куербыз. Без Алсуга ир эзлибез, шулай? Шулаймы? Мин эзли башладым. Шулаймы? Критерийларны хәзер без. Бер сәгать кенә булмаган эфирдә уже кемгәдер ирезле. Әйбәт вариантлар булса, ссылки монда. Вариантларны җибәрәбез, без тикшерәбез. Вот. Туры килсә, Безнең критерий бар. 23 февраля көтәбез, да? 23 язабыз. Яра, яңа ел белән дибез. Монда инде әһәмиятле түгел бәйрәме. Все, Будак, рәхмәт. рәхмәт сезгә. Монда группа фрукт уйнарга. син балаларны куя куйдың. Мин балаларны әйтә. Токтым балалар. Син бала токтыш. Хәзер 5 баланы алып китәсең моннан. Алсу, ничек хәлләрең? Бармы Ой, синең? шәп, мин шул. 6 сәгать. Мен нигәдер авыр булыр дип уйлаган идем. Тура, мин менә монда сөйләшеп утырам, уйлыйм шундый, менә ул бит без әле монда радио алып баручылар кебек. Шулай сөйләшәсең, әйе бит. Безгә карамасагыз да була. Әйе, ул кызык икән. Шулай бит. Кызык кеше утырса монда. Бездә гомумән мин уйлап утырдым, әйме, һәр бер кеше килә, ул шундый кызык, аңа сораулар бирергә дә кирәк түгел. Ул үзеннән сөйләп китә. Һәм шундый матур татарча сөйләшә. Ис китә. Менә шундый кешеләр. Ул минем турында речь түгел. Юк, син дә бик матур сөйләшәсең икән, белмәгән. Монда Сөйләшә. Эдуард килеп татарча сөйләште, беләсеңме? Мин ишеттем ул да. Мин белмәгән идем шул ул татарча белә икән. Ул әле ул әзрәк белә бит инде. Җөмләләр төзү. Әйе, ул да менә без Нижнекамскида ачылды. Дидем, син әзерләндеңме? Анан җырлый башлады. Әйе, җырлап та җибәрде ул. Әйтмәсин. Әйе. Авыр сүз әйтмәсин. Гомер бир шулай да. Без дә җырлыйбыз. Алсу бит безнең Казанда бар вокал мәктәбе, атыннан без тотабыз без. Шундый. Адель Әхмәтованың әле мастер-классы Һәм булачак. Алсу безнең мәктәптә укыды, беренче потокта, шул безнең мәктәпне курсны бетерде һәм җырлады. Син нинди җырны безнең концертта җырладың? Мин Мөнәҗәт җырладым. Мөнәҗәт акапельно менән җырладым. Sorry. Петличкалар кирәк дигән. Әйе, рәхмәт. Юк, безгә просто бuna булай алгарак утырсак, шәп була. Сез Мин просто алгарак утырсам, минем битем тагын да зур. Юк, хәзер мин сезгә аңлатам. Сез менә шулай әйтсәгез, все, ишетелми, аламай ишетелә, начар ишетелә. Менә кара, анда Аламасыз күрәсең сез. микрофон, әйме? Анда бер генә яшел нокта күренә. Мин белмим. Син сүндерәсеңме? Аштырып карыйм бәлки булай яхшырак юкмы? Юк, менә кара, менә күрәсеңме ул нәрсәне? Просто Кошы кешеләр куркытып торасың, Худая. безнең карый 15 кеше, кстати, Айсылу утыргана 22-гә. Ну, Айсу шуңа күрә йолдызда инде ул. Син иштеңме Айсыл нәрсә әйткән? Ул безнең әйтте, ул безнең гаиләдә иң талантлы, иң матур Лейла диде. Мин кара, мин балалар телефон бар. Ул без никто. Посредственный, говорит, язучий, посредственный ведущий, но Лейла менә талантлы. Мин сезне 5 минутка гына калдырам. Хоть 5 минутка. Алсу сия дип әйтте. Юк, Айсыл ашый. Мин сез рәшәсәң гайна. Яңалыклар бирим. Әйдә яңалыкларны безне безгә яңалыкларны табып бирәләр. Без аларны аларга чигибез. Менә бу ел менә Айнур сидәсен әле. Аның да Миңа кызык, егетләр, кызлар, кем безнең карый, сез менә 15 кеше утырасыз, без безнең YouTube каналга ниндер кызык, яңа форматлар эзлибез. Ничек без татар программаларын, ничектер, ну вот күп кеше карасын өчен инде безгә шундый максат.
Сиздин ниндир фикрлер, идеялар булса, сиз бизге языгыз комментарийларга. Бик кызык. Біз сен оларын оқисыңмы? Мында көп киши яза. Оқимын, менә күрәм. Минем телевизорым юк дигәннәр. Минем дә юк телевизор. Минем дә юк. Айсулда 3 телевизор. Айсулда 3 телевизор. Ниләрдә 3 телевизор. Алар безнең телевизор аларда икән. Мин карыйм көньязы. Син пока сөйлә. Мин бер кызга сизген шалтыраталар инде безгә. Интернет куйган Билайн шалтырата инде. Сезнең интернетыгыз бар икән диде. Сезгә телевидениедә куйгы инде дип язалар безгә. Шалтыраталар инде. Битен безнең телевизор юк бит дим инде. Бедный. Акчасыздыктан бедный, или телевизор караганга бедный. Аны аңлашылмады. Менә. Күрдеңме? О, Фердинанд, кстати, Фердинанд ул бык, про быка мультик шунда булган иде. Венера ае бар иде. Бу исемнәрне сешкә исеме серисендә. Мин бабайның исеме Лерон. Энтос сештәме? Просто шул, ничек без сөйләшә башладык. Айсул тәмнә ниндер исем бирдек, Ләйлә. Ләйлә. Мин градитен җырны инде. Так. Безнең ниндер хәбәрләр бармы? Хәбәрләрне Алсу әзерләгән. Алсу хәзер кадр артында ашап утыра, име? Без карап утырабыз шуңа. Шуңа күрә тәмле ашлар телибез. Тәмле шушка итен кимереп утыра. Кимерә генә. Шундый хамон, сез күрмисез просто. Зәкят хәйрия фонды Сабига акциясын игълан итә. 1 яшькә кадәрге сабыйларга ярдәм йөзеннән кирәк-яраклар, подгузниклар, салфеткалар, биләүләр һәм башка шәхси гигиена әйберләре җыялар. Ди, монда бу яңалык. Бу дөрес эш. Моннан бу инде хөкүмәт эшләр тиешне. Безнең Зәкат хәйрия фонды эшләп бара икән. Булдырасыз, аларны беләм, аларга барып кайтканым бар, аларга волонтер булып ярдәм иткәнем дә бар. Аларга ярдәм кирәк, именно ир кеше, кеше дә кирәк. Анда акчада, күп чакта акча кирәк түгел. Кеше килеп, әниләргә, авыр балаларның әниләре нидимсә эшне белән шөгыльләнсеннәр өчен аларның балаларын карап тора торган кешеләр кирәк. Гаиләләр тулы булмый. Бу балалар ир кешенең кем икәнен дә белми, күрми. Шуңа күрә ир егетләр килеп шул фондка ярдәм итсәләр, ул балаларга бик зур ярдәм күрсәтерләр иде. Чөнки алар шулай тартылалар, ир кешегә алар белән дә аралашасы килә. Хатын-кызлар киләләр дә, нинди кызык инде. Хәйрия ул благотворительность, шулай бит. Хәйрия. Безнең шундый минем фикер бар. Без бүтән нәрсәне ничектер хөкүмәттән көтәбез. Һәм без тарихны карасак, безнең 19-нчы гасырда, 20 гасырның башлагында татар кешеләрдә бүтән әйберне эшмәкәрләр эшләгәннәр, үзләре эшләгәннәр, үзенең халыгы өчен. Анда бит булмаган там республика, там фондлар, бюджетлар, алар үзләре мәчетләр төзегәннәр, мәктәпләр төзегәннәр, ниндер менә шундый әйберләрне үзләре алып барганнар. Безнең Татарстанда 17 компания Forbes 500 Россиянең топ Forbes 500-тына кергән. Һәм Шунда без Admi компаниясе име бик көчле Казаннан чыккан. Һәм менә мин уйлыйм инде безнең шундый традиция кирәк. Без минем шундый бар идея, что без татарлар, без эшмәкәрләр халыгы. Чөнки безнең тарихта Булгариядә дә Казан ханлыгында алар сатып яшәгәннәр. Алар сәүдәгәр булганнар. Һәм ул сәүдәгәр ул инде кем эшмәкәр, предприниматель, бизнесмен шулай итеп, һәм ул безнең конда бар. Сез үзегезнең тарихны ачып карасагыз, кем сезнең әби-бабайлар булганнар до революции, нәрсә алар эшләгәннәр? Алар нәрсә эшләгәннәр дә шуларны сатканнар. Алар шулай яшәгәннәр. Алар күбесе 99% эшмәкәрләр булганнар. Совет вакытында ул эшмәкәрлекне үтерделәр и һәм инде менә без вот шундый Кирнәкне бездә инде безнең шундый пласт китте. Һәм вот шу татарлар бит алар тарих буенча бик инициативный халык булганнар. Аларның идея ниндер бар, алар эшли башладылар. Тотканнар да эшләгән. Менә безнең кебек. Алар кызларга четверг килде, шундый идея или Шишәмбе килгән иде. Эшләргә шундый эфир, алар эшли башладылар. Шуңа инде шимбә без монда утырабыз сезнең. Безнең шундый проект бар иде бизнесларда. Мин аның шундый идеясе, чтобы татарлар эшмәкәрлек буенча эшли башласыннар. Ярый, яхшы. Рәхмәт. Рәхмәт. Хәйрия белән эшләсеннәр өчен башта син акча эшлисең дә, аннан үзеңнең кандашларыңа, милләттәшләреңә ярдәм итү йөзеннән акча бирә башлыйсың. Минем Алиудинов ул мин ишеткәнем, соңгы видеода ул әйтә, канал Zoom.
Ол айтамын, типа, ислам бойынша, если сен можешь богатеть, надо богатеть. Потому что сен ол окша бор уже, вот физически ол окша бор, оны либо сен аласың, либо екінші кіші кім вообще может в другое место пустить. А сен оны аласың да, нендір әйбәт ішлерге жібересің. Дұрыс. Мен де шул пикирде. Шуңа күрә безгә бай татарлар кирәк дигән сүзне бүген Ая. әйткән идем инде. Шуңа күрә тагы да фото Менің мәліметім, что біз бойып, татарларны тоже боятамыз. Мамин деп утыра. Мында Wi-Fi әйбәт эшли, поэтому муаминлер Сразу турыдан туры шунда китәйме? Яңа ел тылсымчысының резиденциясе Орша районында урнашкан. Яңа ел тылсымчысы дип инде кемне әйтәләр алар? Кыш бабай атырга ярамый. Шуңа күрә яңа белмим нәрсә не кыш бабай, а коркыз. Яңа ел тылсымчысының дигәнне Yok, anı турыдан туры кыш. Kabartmasın alıştırganlar gibi değil. Вот все время так придирательно. Юк, менә әйдәс, менә шундый бер Идея нинди мында, нинди хәбәрнең бу нинди. менә алар Орша районында Резиденция татар кыш бабайның резиденция Оршада була. Ай, Шулай. шунда ачылган. Идея шул. Шабай en popüler Икенче урын алган инде безнеке. Бабай. Бабай. Вот. Батыр Менә шулай. шундый соравым бар иде. Кыш бабай ул белән хәллме? Ничә уйлыйсыз? Безнең халык өчен. Нигә сорыйм? Чөнки минемчә кыш бабай ул менә кышның бер символы минем өчен. Диме? Аны яңа елны үткәрмәсеннәр. Мин ул бәйрәмне үземдә яратмыйм, диме? Аңа каршы түгел. Менә кыш бабайны юк итү миңа минем өчен менә күңелле түгел. Син бит Худайга табынмыйсың. Юк. Ну, кто знает. Юк, кемдер бәлки табынадыр, мин юк. Бәлки. Мин юк. Юк инде ул вот надо, чтобы шундай мин ничек уйлыйм. Вот если син мыслишь в таких категориях, что типа, о, кыш баба, яңа ел, о, оно шар, алама, это син вот просто кукукнут и до свидания. Ну, просто ул настолько неадекватно. Ну, син бит аңлыйсың, син кешене үтермисең. Син бер нәрсә дә ниндер начар бер эшләмисең, просто ниндер атмосфераны эшлисең. И кешеләрдә шундый җылы, җанлы ниндер әйберләр үтә анда, елка белән ниндер вот традициялар. А сез йокларга ятасыз, уникесе там, сәгать. Юк, менә мәсәлән, мин акча түләп барырым, яңа ел Бәхетсез кешеләр. яңа ел көнне акча түләп барырым шул урынга. Кайда яңа ел көнне бер сүз әйтмиләр. Без яңа елны Шулай туйдырам мин. соңгы елны Баклажанда үткәрдек. Монда шундый вечеринка, ул алкогольсыз булган иде. В стиле Безнең гел алкогольсыз, если что. в стиле Гарри Поттера. Мин килдем, мин костюм алдым, Гриндевальд бар бит шундый, Гриндевальд ничек инде фантастический твари. И мин, Джонни Депп тагы. и мин беренче урын алдым. Миңа приз бирделәр. Брелок. Үзе уйлап тапкан бу бәйрәмне, үзе эшләгән, үзе җиңгән. А бу елда Баклажанда була вечеринка в стиле Marvel. Ой, Диснейленд. А Диснейлендка Marvel'да керә. Диснейлендка Star Wars'та керә. Һәм сез можете быть Капитан Америкада булачаксыз. Именно Капитан Америка. Татар персонажы була алмыймы ни? Юк, бу Дисней. Комар Батыр. Кисәк баш, шүрәле. Сарык белән кәҗә. Мин сарык. Җәмәгать исегезгә төшерәм, без Баклажан антикафесында. Без монда 12 сәгать буена утырачак, без инде 6 сәгать утыр. О, нәкъ яртысы безнең әймит булып туры. Экватор. Безнең Баклажан антикафесының җитәкчесе дә булып китте безнең туры эфирда. Бик уңайлы персонаж ул егет, шундый менә аны белән аралашырга. Аның хатыны юк. Әйттек аны, бой, бизнесмен үземе. Ну, бой, белмим, бой. Аны аккаунт язып без мондай булмады бугай, эми язып. Булмады. Эдуард, блогер, по-моему, шулай. Хәзер блогер дип язам, эми. Аңа кирип язылыгыз, ул да бик кызыклы язып. Аның хыялы бар, ул кыз тели. Ну, кыз. Юк, анда бик күп егетләр кыз телиләр, бу хыял тиге. Кстати, кызлар, сез летай связь белән файдаланасызмы? Мин файдаланмыйм. Миндә юк. Айсунан телефонын берсе летай булган, ике бой, берсе летай. Менә шундый сорау бар иде. Менә карагыз, сез бит без бит әйтәбез, типа my girl, инглишчә, русча типа моя девушка, татарча мин әйтәләм, алам кызым. Юк, Матура. татарча хатын гына була ала. Типа кызым әйтә, ул типа педофилия попахивает. Әйе, ул балам дигән. Мин шундый җыр язган идем. Әйе, хәтерлим мин аны. Педофилия.
офигеть, вы все еще сидите деген Сургут кішісі. Әйе, біз хамам отырамыз. Там вот сап тұрашақ бізде. Сіз енді екі тапқыр можете офигеть. Siz bilmeysiz нәрсе наркотики творят с людьми. Bir tane şop işlegенді білмейсіз. Так, біздің таған летай қозымнан шатта дегендер. Жоқ, летай қозымнан нормально тұта, ол міне қозымнан шығып кетесің де, юққа шығасың. Мен бір тонышым білен Сочиға барған ем, біз қозымнан шығып кетуге атыспесі бітті де, Сочиға барып қойттық болмады. Кіргендегіне Азинаға кіре башладық. Летай деген. Өтке ашылды. Реклама летай. Так, музыкаль мәғлімәти портал ТАССР-ның 100 жылғына бағышлап жасалған деген. Шундай қызық хабарлар прям вообще. Әйе. Татар информ хабар итә. Татарстанда, юк, бу шын дөресен әйткәндә, бу шәп фикер, шәп яңалык. Татарстанда бүтән музыканы бер порталга җыячаклар. Ну, так шәп, да. Әйе. Но нигәдер, нишләптер? Типа как Яндекс.Музыка ул стрим-сервис буламы икән. Вот мәгълүмати портал деген. Минем Яндекс.Музыкада, вот Apple Music'та җитми татар җырлар, вот алар койда, вот юкшын портал койда аларны җырларга мин даже түләп, ниндер стрим-сервис эшләсәләр, вообще шәп. Карамда ничек? Юк, бу стрим-сервис булмаячак, бу интернет-портал булачак. Анда музыкада, ошо музыка өлкәсендә булган вакыйгаларны яктыртачаклар, фәнни һәм ноталы әдәбият, анда концерт, мастер-класс һәм лекциялар трансляциясын карарга мөмкин булачак. Бу Сәлам 2011 ел дигән интернет-портал булачак инде. 2000. Ну, нигәдер нишләптер әйме? Менә нишләп менә Курай белән Баян гына. Безнең бит татар музыкасында Курай һәм Баян гына түгел, безнең Бу башкортларда. Юк, бу татар Курай. Безнең классик музыка бар. Безнең альтернатив музыка. Менә мин вакытында фольклор җыеп йөридем, культура дигән. Даже колесналарны җыеп йөрдем. Менә без авылларда, Түбән Нижний Новгородка да бардык, Түбән Новгородка да, Астраханьга да бардык. Анда бик шаккатып кайттым мин, скрипка уйнаганнар икән. Баян гына bundan скрипка менә шундый. Баян битендә Советлар Союзында гына чыккан нәрсә. Скрипка уйнап җибәрәме ул бабай? Аның бармаклары да селкенеп бетмиме? Ул тырша татарча милли көй уйный бик. Бик моторный скрипка да ишетелә. Татар көйләре бик матур. Монда яңалыклар бетмәде. Так, чит регионнарда Тәлгат татар синтезаторын тыңлыйлар ди. Сукырлар һәм ношер күрүчеләр өчен республика китапханәсе директоры Наил Сәфәргалиев. Сиңа бу аны аерым җибәргән. Яны сеп җибәргән Дастан. Сукырлар өчен китап укый торган, сәдер укый торган шундый синтезатор бар һәм ул татарча да сөйләшә ала. Аның иратлар тавышы белән чыккан версиясе бар. Аның исеме Тәлгат. Чөнки аны Тәлгат исемле кеше тавыш бирде инде аңа. Тәлгат Хаматшин тавышы. Тәлгат Хаматшин тавышы. Ләкин хәзер алар хатын-кыз эзлиләр бу синтезаторга тавыш кертер өчен. Чөнки кайбер ирләр хатыннарыннан көнләшә икән. Нинди ир кеше тавышын тыңлыйсың син дип. Менә бит ни. Мин Тәлгат тавышын тыңлыйм. Кеше проблемасы нинди икән? Менә нәрсәдә икән? Шулай булган мөмкин. Так, бу кызык. Менә кадәр шәсәс кисә катнашып алсагыз да була, яме, дуслар. Так, Илдар Сәгъдәтшин сүзләренчә электрон аудио китаплар гына түгел, киләчәктә видео китаплар да барлыкка киләчәк. Аңлатып бирәм. Ул фильм? Видео китап что такое? Белмим. Нәрсә ул? Экранда видеода чыгар хәрефләр. Шуны куркытып Ул битләрне итмәс өчен. Безнең күптәннән генә түгел, татар нәшрият, китап нәшриятының юбилее булып узды. Шунда аларның җитәкчесе аудио китаплар санын арттырырга дигән кирәк дигән фикер яңгырады һәм видео китаплар да барлыкка киләчәк икән безнең. Сез мәсәлән татарча аудио китаплар тыңлыйсызмы? Мин тыңладым бер әкиятне. Илдарның белән Кыям. Әйе. Аның тавышы белән миңа тавыш бирде. Фәнис абый.
Fani sabıyla men qorarga yaratam. Tangaratı qorarga, qorap Boşuna. tangarga indi. Нендей тыңдамекерлерinin Не душка спектакль. кіргенде мен прям вот спектакльдар тоже нендер отрывоклар вот бар олар там шулай в натуре типа сөйлешелер типа театральный Серуе. Bu kişi. Edes kine yankıdan alıp durup bak elege. Nindipse de biz tilegen temaga şişe alabız rahatlanıp. Siz de bizge nindipse tema bir alası çünkü ne Aynur şeyi başlagaçtım. Yazdılar Aynur bir akıllı yigit yaşagan eken deyip Шаған. Кім ана yazdı ne yazганlar? Пацан какой умный деп yazgan Сыргыттагы Аны yaşaучу. мен көрдім что Тодар қызыл елелері Айнұр бик акыллы егет сен жазғансың Yok Бұл пацан. аңаршы бит пацанка умный дегендер. Sen bizim de birden пацан bizim. ой рахмет зур рахмет Вот, мен аны енді ташладып, едірес, що мен де швай деп ойнайын деп yazdım, пишет соқтым. Міне сізден күтеміз темалар, сізге қызықлы болса, çünkü Айнұрна. да мен сізден сұрайын мен сізден бір интервью Ие. қызлар міне қараңыз сіз қазір ютубта шоу алып барасыз шулай бит Ие. сізге вот шундай нендер хейт жазсалар ничек сіз реагируете сіз ничек вот мына сіздің Күдерінде мен жоқ сіздің ничек Лейла мына қызып кетеміз. йөрәк ауыртамы ничектер сіздің может быть нендер энергия бітә сіздің ну сіз өзіне мен оны эшлеймін типа нафиг надо уақыт өтә ақша бит ол бермей нендер ақша жоқ онда біз өзіміз төлейміз біз мына баклажанға отырған үшін өзіміз төлейміз потому что уақыт өтә Мен мында айта аламын, мен сенің сұрауыңа жауап бере аламын. айда Сіз Евротипқа әзірмі деген olsun. Қазір осы бізде болады. Иә. Мен аңа бик тыныш қараймын. Мен сіз көресіздер жауаплар да бик сирек язам. Теге бик қаты ішіме өтсе комментарийлар жауап берем. Мен сифатлы критикаға нешіктір көбірек сифатлы критиканы тыңларға яратам, аны тыңларға кеңеш етем. Һәм миңа күбрәк үзем белгән кешеләрнең фикере кызыграк һәм мөһимрәк. Мин бер дә белмәгән кеше теләсә нәрсә яза. Әмма бездә бит кунакта асы булды бит инде асы әйтеп китте. Кеше мине яратырга тиеш дигән фикер бар диде. Мин яңа да якын әйбер ул. Мин үземне яратуларым телим. Һәм дә мине бер кеше дә яратмаганын белсәм, мин бик каты кайгыра башлыйм. Һәм сиңа бөтен кеше өчен яхшы булырга. Mesela min комментарий okudum birinci benim halatim bunlar kaldırı başlıyor. Yüzüm kızarıp gideyim. Nişeler bilmesin buğalıp kalam. İmin birinci reaksiya o şoyuk cevap verdiği. Min de zaten tüzüm size uçuyuna. Min de sizlerini soylar cevap verge tırışam. Çünkü etken söz bütünde atkan ox bulğana göre Әзер күнне дәшмәскә өйрәнергә Безнең тырышам. күпчелек комментарий язучылары әйткән сүз аткан ук дигәнне белми ахырсы. тәрҗемә итегез Слово не воробей. Шул мәгънәсе. Күчеп китсә Тота алмыйсың. Тота алмыйсың. Менің апа өзінің ире турында шулай әйтә. Күчеп китсә тота алмыйсың. Син аңа ничек нинди реакция бирәсең? Шундай сүз татарча бар, типа безразличие битара. Битара. Син битараф аласың. Да, битара. Кара син фикер хат икән. Икенче минем сорау бар. Бу бит сезнең интервью мин алып баручы кебек сезне сорыйм кызлар. Син Лейланы каплап бетергәнсең. Ярый, шул кичне. Менә карагыз, Лейла, синең егетең урыс. Әйе. Аның исеме Костя. Фамилиясе Бахмутов. Ләкин син шундый тодар әйберләре белән шөгыльләнәсең. Күп кеше мин беләм, шундый хейт язалар сиңа, шундый посыл, что син татар кызы, урыс егете белән ул еще и буддист. Оны сөйләргә бит ярый, сез бит безне үтермисез. Мен егетем урыс, ул буддист Монах. Буддага ышана ул. Гаутама Будда. Һәм сорау нәрсәдәсең? Ну, ничек син аның белән яшисең? Просто да, Бөтен нечкәлекләрне сөйләргә. Да, итен тробыз. Нет. Силя, ничек нәрсә сиңа предъявляет? Вот топ-5 предъяв. Претензий. Топ-5 предъяв инде ул мен әбидән инде. Müslüman bulsun iyi, Tatar bulsun iyi diyen indi sözler var. Eni eti kelede. Син ол йогаганdan син вот так не делаешь, типа я иля илlallah. O külmük sizden yeme o şöyle şey etmemiş.
Менә шундый туганнар аңламауы гына авырлыклар китерергә мөмкин бу сорауда. Әлбәттә, миңа кемдер әйтә икән Костяга каршы дип мин әйтә икән, мин янында янып китсәм дә, миңа тагын да яхшырак кебек тоелып китә. Мин алар нинди тупас, нинди аңгыра икәнен аңлыйм да инде кешеләрнең, Аңгыра. Күтәренке рәкәйф булып китә минем. Чөнки минем Костя ул кайбер татарлардан да күбрәк татар теле өчен эшләгән эшләр эшли. Ул татар телен белә, аңлый. Үзе Петербургтан күчеп китсә дә, Казанга мәктәптә начар укыттылар диде инде ул татар телен. Әмма университетта КГУда укыган кеше ул, аңа татар телен өйрәткәннәр. Ул шуннан бик яхшы белеп калган. Менә укытучысының исемен оныттым инде, укытучысы әле дә эшли КГУда. Аңладым. Менә шуңа күрә без Костя белән бер тапкыр талашканыбыз бар. Ул аны бер фикере булган иде. Шуңа калгандыр да, бәлки калгандыр да. Ул әйтте, что татар теле ул башкорт теле. Шуның өчен сугыштык. Юк. Ул әйтте, вакыты җиткәч, бөтен телләр дә бер телгә әйләнеп бетәчәк диде. Шулай инде, мин дә шуңа ышанам. Математика буенча вот шулай булырга тиеш. Кытай теле генә калырга мөмкиндер дип әйтте дә ул. Кытай булмаса да бер телем калачак минем. А может быть татар теле? Бәлки. Мин әйттем дә, Кытайлар бетермәде. Татар теле калыр дидем. Шулай талашып алдык. Ярар, аңладым. Ondan sonra bir topur аңлашып алгачтан, утырып, до конца решили вопрос. Бу темага име, әйтәм, бу үзгәрмәячәк микән Костя. Менә бер елга туктап торырга мөмкин ул име, минем милләтчелегем име. Икенче елда уянырга мөмкин. Шуңа күрә син или хәзер мине шундый милләтчән кешене сайлап аласың, я инде кабул итәсең. И һәм миңа Менә Лилия шишенсә монда, сез анда шундый Татарстан байрагы бар монда. Яшәймик Шуңа күрә ярдәм Юк, монда бит купала башта. Әйтәм, башта әнияти бик каршы иде. Инде беренче, икенче елны, өченче елны да бу бетер дип өмет итеп яшәгән кешеләр инде минем әниләрем. Хәзер инде әкрен-әкрен генә күрделәр, нинди мин бәхетле икәнен күрделәр. Икенчедән ул шундый ярдәмче. Менә бу диспломга күрәдер инде, белмим, бәлки шуңа түгелдер. Ул гел ярдәм итеп тора. И аннан соң шундый бүләкләр сорар да. Менә Костя шуны кичек инде. Киргәнгә керсә, ул менә бүтән кешегә бүләк җыеп, һәм апаңның балалары да аны бик ярата иде. әйе, бүтән балалар аның белән яши генә кая дәде Костя мине көтми, аны көтеп, дәде Костя килмәде менә бүген дип. Ник Костя уйдымы? Костя билдер. Инде моның фикере бик гади, кеше әйбәт булса, аның Милләте кирәк. Ул начар булса да аның милләте бер. Әйе, шулай. Ярар, Алсу сиңа сорау. Менә Син егетең юк бөтен. син әле буш. Юш баш. Буш кесә. Менә синең хыялларыңдамы, фикерләреңдәме, синең ирең ул нинди булырга тиеш? Татармы, башкортмы? Ул беренчедән исән сау Булырга тиеш. Икенчедән булырга тиеш. Сөйлә инде, бик кызык. Ул менә, милләт буенча ул татармы, мөселманмы, кем, нинди? Белмим, Син белә якутка башы булса нәрсә? бик мөһим дә түгелдер дип уйлыйм мин аны хәзер әйме. Ләкин бер милләттән булса, кешеләр әйме, аларга бит әле бик күп еллар дәвамында бергә яшәргә кирәк тә була. Әле уртак балалар да табасы бар. Бер милләттән булса, бер-береңне ничектер аңларга җиңелрәк дип уйлыйм. Минем бер дус егет, ул урыс кызын ташлады, миңа әйтте, менә аңа бит даже вот киләсең и не скажешь, типа, матурам дип. Ник Мен әйтмәсәң? Костяга бәгырем дип сөйләшәм, у меня Ник әйтмәсәң? он говорит, я не багрем дигән була. Не багром. Ренат, син неправильно поступил. Кире кайт. Бер сайлагансың икәнме? Охырга Нәрсә язалар? Урицкий родился в Киевской губернии, учился в Киеве. Во время Первой мировой войны бежал за границу, жил в Швеции. После Еврейской революции вернулся в Россию. Рәхмәт, бу бик кирәкле мәгълүмат. Без Урицкидан да сөйләгән, парк Урицкого бездә бар. Бар, безнең урам. Может, алар монда үзләре сөйләшәләр? Юк. Евротрип, безнең Евротрип бит була декабрьдә, 1-10 декабрьдә. Лейла Лерон алып бара группаны Тбилиси, Баку, Истанбул. Истанбулда 4 көн, Бакуда 3 көн, 3 көн короче. Әйе. 3 көн һәм бик кызык була, анда урыннар бар дип әле уйлыйм. İki урын бар безгә язылса. Без шул имә бер ике урын калды, имә ике урынга кирип китегез инде кем булса. Менә синең урыныңмы? Синеке көтәм, яме. Әлеге кызлар гына безнең белән.
Янда кемнендир просто ул телефонун койдан да кухняда үзе киткан, янда писи шулай тора тип. Һәм аны аягына куй. Мен барасым килә. Кушласыз килсә, безнең Евротипка кушылыгыз. Биясе менә Айнур матур билетлар ала. Шундый менә акчаны сагып арзан бәягән тоба билетларны. Нәрсә максаты аны менә безнең ул Евротипта без татарча яшәргә тырышачакбыз. Тел баетырга, практика булсын өчен. Андагы яшәгән Дөньяны карарга инде. Дөньяны да карарга әлбәттә. Ул менә безме параллель бара ул дөньяны карау. Аннан соң андагы яшәгән татарларны Күрергән. алар белән очрашып, аларга да сәламнәр җиткерергә сездән дә, бөтен илдән дә менә шундый максаты бар. Гөлнара сорау бирә безгә, драматург, прозаик. Сорау түгел, бу Урицкий турында яза. Монда Урицкий. Да, фанаты Урицкого ничек кирип киткәннәр. Алар подумали, безгә нужен тихое место. Койда беркем юк. Алар безнең комментарийларда устроили үзенең фан-клубы. Аңлашылды. Дуслар, кем безнең карый язгыз әле сез нинди регионнардан? Сез шундый сорау биргән Алар идегез. язгалады. Күбесе Төмән өлкәсе. Төмән, Сибир татарлары. Менә сез кызлар нәрсә уйлыйсыз? Сибир татарлары ул безнең татарлардан аерым бер халыкмы? Мин уйлыйм ничек кирәк уйларга. Хәзер Айнур сезгә ничек уйларга кирәк икән аңлатып бирә. Мин 1 ноябрьдә килгәнем Төмәнгә. Ике фикер бар. Берсе дөрес түгел, берсе Айнурның. Юк инде мин Эстерхан сәлам. Мин на самом деле мин ничек уйлыйм, менә этнический момент ул бик мөһим түгел. Потому что, например, без менә ниндер бер төрле, башкортлар икенче төрле, икенче, ну без ниндер телдә сөйләшәбез, ул тел без аңлыйбыз бит үзебезне. Һәм мин уйлыйм, ул беренче ниндер объединяющий фактор, ул мәдәният, культура. И бер культура, например, мин, может быть, ниндер икенче егет белән ближе, например, потому что без бер китапларны укыйбыз, чем, например, мин ближе ниндер этнические, ну, татарларга. Алар башка китаплар укый. Ну, то есть культура. Вот менә безнең һәм безнең, например, Сибир татарлары белән бер культура булса, без можем говорить, что без бер халык, но этнические без, наверное, разные. Ну, мөһим түгелме белмим. Анда этнический, тамырлары безнең уртак түгел. Сибир татарлары. Сибир татарлары. Телебез бер. Хәзер инде яшаган, ләкин алар Сибир татарлары Төмән өлкәсе, Омск өлкәсе, Новосибирск өлкәсендә яши торган Сибир татарлары, алар бигрәк тә аларның аерыласы килә башка татарлардан, һәм алар үзләренең телләрен, дөньяда нинди телләр бар, шундый бер исемлек бар. Алар Сибир татар телен анда аерым саннар астына, аерым кодлар астына керткәннәр, һәм анда ике тел бар инде хәзер, татар теле һәм Сибир татар теле. Һәм шундый менә сез бик теге кызу теманы күтәрдегез. Кичә генә мин Facebook'та берничә комментарий калдырдым бу темага. Асу бик сирәк калдыра комментарийларны, димәк, кызу тема. Төмәндә хәзер татар теле курслары ачылды. Минемчә бу кирәкле әйбер бу. Төмәндә чөнки татар мәктәпләре юк. Тубылда әле калган татар теле дәресләре. Төмәндә ул юк. Һәм шунда ук Сибир татарлары комментарий калдыра бу яңалык астында. Нишләп әле сез Казан татарлары телен укытасыз, өйрәтәсез, нишләп сез Сибир татар телен укытасыз? Без кичә менә мин аңладым, кичә Илнар шундый бар историк Грифович сөйләшеп утырды. Шундый фикер, менә карагыз безнең, например, Россиянең бар ниндер претензия дөньяга, там USA-га һәм Европага, безнең татарлардан ниндер претензия бар Россиягә, Мәскәүгә. Ана кичкенә халыкларда, башкортларда, Сибир татарлары бар ниндер претензиялар татарларга. И шундый матрешка килә, да, например, то есть ул бит башта, например, психология буенча самоидентификация күп вакытта устроится через, как сказать, противопоставление. Например, сез әйтмисез, без татарлар дип әйтмисез, сез әйтәсез, без там урыслар түгел. Вот так вот, например, мы не те, мы не вот эти.
например, біз там не Европа, біз не извращенцы, и вот біздің вот шундай скрепы. И шуның үшін оларның, может, как раз-таки вот сильно идет самоопределение, башқұрттарда, сібір татарларда, татарлар болмаса, оларның не было бы этого, олар жили бы и жили бы. Біздің не было, если бы біздің шундай проблемалар болмаса, біз, может, тоже бы ничего вот растворились бы, еще что-то, да? То есть, например, біздің татарлар не растворились, в отличие біздің ничек. Кім қалдысың, кім бітті? Ну, например, сіз білесің бір Шуваш есімдерін, Муари есімдерін, Мордва есімдерін, олар бүйтіп, оларның урыс есімдері, шулай дейді. Оларның шоң нешіктір вот кіріп кеткен шоу мәдениет, и олар нешіктір вот біткәннәр есімдері. Христиан политикасы бик күчле иде. Ну, значит, оларға было не принципиально отказываться, а татарларға ислам динінен принципиаль было. Ну, Татарлардың да кайбер өлеше бит христиан диніне. Ну, шо, азряк. Ну, мына фикер шундай, то есть сенің сильная самоидентификация идет, когда сенің борьба бар. Күнгі шоуларға ұшап кетеміз. Ну, мына қора. Түнгі қараңғы түше башлады. Мына қора, например, мәселен қарағыз, мына иллерде қойда, ниндедір, ну, то есть ол негатив самоидентификации. Ну, например, бар США, қойда позитив самоидентификация, онда түрлі этнический состав, но олар нешек горурланалар, олар американ шулай бит, олар флагларны онда нештер вывешивают. Вот, потому что олардың позитив, типа, біз алға барабыз, еще что-то. Америка қиялы инде. Ну, Америка ғыммен башқа дәулет. Ну, бізге бит үрнәк керек бит, бізге бит үрнәк керек, қойда бізге қорымға керек. Олардың менталитет та башқара. Менталитет ол бір 10 жылда өзгерерге мүмкін. Өзгерерге мүмкін менталитет. Ну, мына қора СССР уақытында менталитет вообще өзгерді. Біздің сындырдылар. И біз екіншірек, біздің әте-әнелер кебек түгіл уже, шулай бит. Біз бит құрық, біз мына қызлар айтыңыз, сіздің қызлар сізге сіз мына біздің видеоларда нендір шундай острый проблемаларды көтересіз, сізге бармы кішілер кәмейті, сіз құрықмайсызмы, түрме түрінде нендір кім? О, аңа исім. Ну, мен аңда айтмаймын. Кіші құрқа. Сенің үшін құрқалар ма Лейлі? Әзірек кіне, әзірек аккуратнырақ әйтілге тұршырақ ұшалар енді міне. Но все равно нендір әте-әнелер, олар даже как бы құрқалар в принципе нәрседер етірге шондай бір біз уже құрықмыз. Например, біздің уже әнсен бұл құрғасың, анда біздің бірінде... Ну, дейші нешік ойлайсың? Нашарлықта сөйлеймін біз. Ну, мәселен, біз шундай оқ фикірні 37-ші жылда еткен болсақ. То есть, нәрсе айтарға, вокыр и контекст, и хам зур поп-культура, ол сенің менталитетіні и создает. То есть, біздің бүтін ебірлер, ол идут от культуры. Ну, мәдениет, ол нешіктір, наверное, не знаю, ол культураны обозначает, культура не в плане инде там жерлар, билер, а вот индер общепринятые правила общества, да, туганда. Например, сіз туган болсағыз нендер илда койда сен туасың, и сенің үшін, например, нормаль там букно ошарға. И сен өсесің, сенің үшін бук ошарға нормально. Мен Кореяда қошқан қызына көшеделер Америкада еме. И ол әте біз әтінге Кореядан. Біз бүт ұшанадыр еқті, ол уақытны тоқтата алады. Ну вот, и шолай, то есть, нәрсе сене, біз рождаемся, неше компьютер пустой, нигде программно запишешь, сен всю жизнь так и будешь работать. Һәм бұл сібір татарларына еш қағылар? Ол шулай айтып, что біз в любой момент біздің бар шундай мүмкін переформатироваться, екіншірек жиыларға. Біздің бір мақсат болса, а так ол енді... Лев Николаевич Гумилев мәселен еме, біздің татарларны үйренген ғалим, ол еткенде 200-дер бар татарларда күндәшәдер, кімнендер яқшырақ болар тырышалар дегенде. Менә бізден өзгермей, уже неше еллар, ғасырлар өткен еме, татарларда шул ибір қала да қала. Ничего өзгертірген. Мен mesela 200-дік бүдірінде yaşamын. O мен сразу көрем де мен yüzüme шығам. Мен кіші шам екен, мен жанмая да алмайм. Не, шай. Мен бұрын шығып кетем. Ну так, мен бір штаб Лейліні көрген, ол так отырады. Манам білет аралашуға. Мен скетчтің үшін ашқан скетчтегі. Вот. Міне, неше өзгертірге? Башта менің план шу. Бізге керек Разыбалығыз планны. Бізге керек зур медиа,
кім нендір яңа модель поведенияларын көрсетеді. Например, вот даже біздің канал нендір яңа поведениені көрсетеді, модель поведения. И ол көп кішіге ошамы, олар курятина нендейдер. Курятина, Там кафир, еще что-то. Яңа поведение, ол нендей яңа поведение. То есть біз матур, егітлер, қызлар, уңышлы, ішлейлер, оқша ішлейлер, нендір идеялар бар, фикрлері бар, и олар битараф түгіл, нендір зур проблемаларға, олар локаль нендір ебірлерінде ішлейлер, һәм глобаль зур дүнияға тоже нендір интегрированы. Вот шундай яңа образ эшләсәк, например, еврейлар бит, аларның бар шундай бала тугач, олар әйтәләр, типа, без еврейлар, аларның бар шундай самоубеждение, предубеждение, но позитивное, что алар бөтенесе эшмәкәрләр, алар бөтенесләре сәләтле, и алар типа по-любому аларда була уңыш. И бала тугач, алар ул бит үсә шундай убеждениеларда, и аның нет, ну как бы вариантов для провала. А без как бы ну живем в советском менталитете. Утар, күп сөйләм. Советский менталитет бітті дейсің бе? Ну, азырак бітті. Біздің переходный бар бит. Тігі буын өлі біткәш, ол Тігі буын. Бізге просто нужно уйлап табырған, қара, бізге нужна, вот минем идеология, біздің татарлар, эшмәкәрләр халығы болған, не военный, ничего, вот не на это операция, эшмәкәрлек, һәм труд. Хезмәт, Ул безнең өчен бик ниндер мөһим әйберләр. И без балаларны үстәтәбез, без әйтәбез, ну татарлар, син татар, значит, син по-любому будешь уңышлы, сәләтле һәм эшмәкәрлек, бай. И ул үсә, и ул вариантов нет, ул әйтә, менә безнең аби бабалар яшәгәннәр. Ну, реально бит, менә карагыз, безнең татар авылларыгызга кирсәгез, аларда алар уңышлы кешеләр яшиләр. Чиста, өйләре матур, нәрсәдер алар эшлиләр все время. Ну, шундай бездә бар, аны за это надо ухватиться и вырастить. Җәмәгать күрәсең, менә без 40 минут инде эшебез утырабыз кадрда әйме. Бер дә хилтаганыбыз булмады безнең Ләйлә белән. Чөнки яныбызда Айнур. Айнур булганда көлеп булмый менә. Без безне утырсак, шык гына спрашивать утырыр. Марсель менә теманы үзгәртергә куша, әйме. Менә сәясәт. Истихолат префектурасы буенча нинди фикерләр бар статусында? Сез не уйлыйсыз? Ничек аның туристик яклар яхшырак ясарга була? Кирәкме ул яисә юкмы? Кирәк, конечно. Туристик вообще бөтенләй кирәк. Туристлар килеп торсалар, ул акча, ләкин аларның килеп китүләре кирәк. Иске татар бистәсенә жан җитми минемчә. Әйбне бер яңа, ул шундый күрсәтмә әйбер, шундый музейда. Аны можно искусственно состарить. Бүтән нәрсәне можно искусственно. Жан җитми гален сен может йөргә Жаны дип әйтүем атмосферамы шунда. Ничектер анда барып йөрүсе дә бик килми. Анда кеше дә бик йөрми бит, яни анда фотоатчылар баралар. Анда ниндер вот экономической зоны притяжения нет. Получается, син аңламыйсың, кой акча түләргә, нәрсә эшләргә, нәрсә аларда ниндидер активностьлар. Минемчә кирәк андан кешеләргә. Өстә яши гаилә, астан кибетте. Төште дә ишетә, ашыга пешә кафесы да бар. 19-нчы гасырга кайтыйк. Кешеләр бар бит, аларга бирәсең дә ул фотирны. Центрда үзәктә яшә дисеңме? Аста синең эшмәкәрлек өчен. Ну анда берничә кафе бар, но анда нигәдер барасы килми. Барып та җитте булмады, төшенәм. Мәрҗани урамы кызына кызыграк. Әйе. Ну анда потому что татарын бар шулай, Мәрҗани урамында. Аның өчен түгел. Гомумән анда йөрүләре ничектер башкачарак. Кофейня бар шул. Анда иске йортлар күбрәк. Иске татар мин Казанга күчкәндә иске татар бистәсе мондый хәлдә түгел. Күптән түгел менә үзгәрде. Бәлки шуңадыр. Теге кеше өйрәнгән, анда бит трущобалар булган. 90-нчы елларда анда нормальный хәлле кеше яшәмәгән. Анда иске йортлар булган. Инде шунда бит инде ссылкага җибәргәннәр Казанда ул вакытта. Ансы инде иртәрәк. Мин 90-нчы елларны сөйлим, менә хәзер. Анда да яхшы йортлар булмаган. Бәлки шәһәрнең үзенең шундый хәтере бар бит инде, шуңа күрә дә менә шәһәрдә яшәүчеләр анда йөрми, туристлар инде аны сизә һәм күбрәк Бауман урамында йөриләр. Бауман урамында кытышкыш хәрәкәт. Бауман урамында еще раз карагыз, анда бар экономика. Анда бар кая кешегә кирәк акчаны кайдыр бирергә, нәрсәдер ниндер обмен эшләргә.
экономика. Онда бар кафелар. Түбәтәй, менә кафесі бар мәсәлән. Ну, анда да кафелар бар, анда музей да бар, әйме. Анда җитмәсәк зоопарк та бар. Кеше кирәк Иске менә. Татар бистәсендә, әйе. Зоопарк. Контактный зоопарк, анда кәҗәләр, сарыклар. Беләм, ну. Татарскую усадьбу. Әйе. Ну, просто безнең әйе реально шундый непропорционально Бауман бүтән трафикны оттянул у всех. Һәм аны инде нужно уйларга ничек. Ну, потому что Бауманда кара ул между ике метро арасында и бүтән трафик анда бара. И даже вот Кремлевский урамы, Островский урамы, алар буш. Потому что бар бер трафика, вот Питерда тоже Невскийга киләсең, барасың налево-направо буш урамнар. И Барселонага барасың. Да, шо бурлам да буш урамнардан йөргән. Барселонада тоже анда барасың, бер проспект барасың, шулай, ну, күп илләрдә шулай, Римда да шулай, бер ниндер там бар, вот Колизей һәм там площадь Венеция арасында күп кеше йөри, әзрәк завернешь, все, кеше юк. Менә шундый сәяхәт булачак безнең дә Евротрипта, чөнки мин бик яратып бетермим туристик урыннарны яратып бетермим. Шуңа күрә без сөйләшәк, без күбрәк менә шәһәрдә, үз шәһәрдә яшәүче кешеләрнең маршрутларын. Күбрәк кысыграк. Өйдә нишкә? Менә мин бу сорауга җавап бирим әле. Нинди? Менә бу утырышның 12 сәгатьлек булуы кирәкме? Карап арыйсың бит кызык Ул та. кеше бик переживает за вас. Карап арысагыз, сез ял итә аласыз, безне сүндереп тора аласыз һәм аннарысын кайчан вакытыгыз бар, шунда Минем сорау бар, bataloqlar.ru, ә сез хатынмы, ирме? Сез Һәм языгыз сез әле? каян Ничек сезнең исемегез, ничек сезгә обращаться? Һәм гомумән булуы кирәкме дигән сорау бик үк дөрес тә түгел. Ну булсын, ул сезгә ничек тия? Булмау сезгә ничек тия? Булсын. Күбрәк татар телле проектлар Ул һәм бит претензия түгел. татарга кагылышлы проектлар Без уже күбрәк булсын. Юк, анда ничек татарча контактный зоопарк сәнгать там бер сорау. Контакт ничек була татарча? Юк, прикасаться, например. Хәзер статусовка керәбез, без не переживайте, безнең Сезнең бар схема? переводчигыз бар. Кара, монда язганнар, событийный туризм буенча анда ни эшләп була, нинди фикерләр. Там такой нәсетеске. 3 сәгать кенә барса бу тур эфире, ман турында бер кеше сөйләмәсе. 12 сәгать барганга күрә, аның тагында бик күп кеше сөйләячәк. Бу бит инде сәер, бу бит бик күп. Шуңа күрә без шундый санны сайлап алдык. Инфоповод излибез без. Беренчедән ул вообще 24 сәгать дине. Иң башта 24 сәгать дип уйлап тапкан идем. Аны язып чыктык без. Без анда мәчетләргә дә керәс килгән иде. Хәзрәтләр белән сөйләшәс килгән иде. Чөнки алар иртә торалар. Сәгать 5ләрдә. Ләкин беренче итеп 12 сәгать эшләргә булдык, чөнки эшләп карыйк башта мөмкин анасы 24, анасы 72, нимә? Без асыбын дипломатка язып. Татарлар өченме? Аяк идәндә, Җаным биргән. Без әйтер. Менә, событийный туризм буенча анда ни эшләп була, нинди фикерләр бар? Событийный туризмда алар шәддер анда шашлык бәйрәме шунда. Анда нәрсә генә булмас. Анда фестивальләр, бәйрәмнәр анда бара. Сабан туйга бүләк. Ну, например, даже без анда бармыйбыз. Ничектер анда вот безне алып китмеш ул, Ну, тортмый, әйе. Менә Кабан күле буена мин бара алам. Әйе, Кабан күле буенда ничектер, да, анда ниндер. Контактный зоопарк бик җиңел була татар телендә, контакт зоопаркы. Контакт зоопаркы. Ну, Контакт тәрҗемә ителмәгән. Камил икән безнең бу егет булып чыкты. Без дәшдәмбез. Әйе. Син дәшдәмәсең? Әйе. Азинадан. Ә сезгә күпме яшь Камил? Камил, хәерле көннәр, менә без таныштык инде. Ниһаять. Сез олымы, яшьме? Языгыз, бик кызык. Сез бушлы, сезнең хатыныгыз бармы? Монда, Бүтән сорауларда безгә бик кызык җавап бирегез. Так. Безгә кирәк, безнең всего 11 кеше, безгә надо танышырга и общаться вот так вот приватно. Ну, бу да бер кеше ашарга пешерәйме? Ул безгә киләчәк сәгать 8-дә. Юк, Назгөл. Аның вакыты юк, язып торырга. Мин, Тыңлыгына. беләсеңме, мин недавно күрдем шундый мемны, типа, ну, Россиянең шундый киләчәге, типа, 3 әйбер генә бар, типа, IT, нефть и вебка. Вот беләсең нәрсә ул? Вебка. Оказывается, Россиядә күп кызлар веб-камера вот так куеп, шишене, акча эшләй, онда күп түлиләр икән, и, ну вот. Аны бит аны шундый әйбер бар, системасы. Порно индустриянда. Порно индустрияда системасы бар. Сине Россиядә күрсәтмиләр. Күрсәтәләр икенче илләрдә генә. Син бу тынычландыра, танышларын күрмәячәк, белмәячәк дип, ул кызлар уйлап шишене утыралар икән. Туктагыз, без ничегә бу темага күчтек татар бистәсенә? Аны беләсә шо дискуссиялар килгән. Мин просто уйладым, без бит тоже веб-камерага язып утырабыз. Yok, не уговаривай. Sizden soru var.
Нинди форматтар керек? Каналга нәрсе керек? Менә мин сорыйм да. Аңа бетермәдем? Ул сораган бит, бу 12 сәгатьлек нәрсә кирәкме? Безнең канал өчен дә кирәк бу. Хәзер барлык кирип чыккан кешеләр, лайклар куйган кешеләр YouTube өчен шундый знак бирә. Һәм YouTube безне күрсәтә башлаячак сезгә. Башка кешеләргә дә. Юк, менә шул кешеләргә. Алар бит озынланмыслар, лайк куйып чыкты. YouTube диyor, bunlara kızık buldu. Demek yana videolarında alara küseteyim әле дип эшләячәк шуңа. Колокольчикка баска, колокольчик кыңгырауга да бассагыз, яңа видео чыкса, сезгә шунда ук хәбәр итәчәк YouTube. Безнең Биштагада кем килә? Тәбриз. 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 Здравствует, Тәбриз. Расул Хасанов лайк куйган. Рәхмәт сиңа, Расул. Просто все, Лайк булмасын. Кара, без Фотканы. Лайк Мен булмасын. мистер бер җирендә тыңлаганым юк. Минем менә аудио лентам менә 2002 елда тупланган, шуннан бер дә үзгәрмәде. Верка сердючка. Хорошо. Сплиннарында минем. Айдар Галимов җырлары. Аннан соң Зәңгәр туман җыры. Шул бер җырлар. Минем бер туган апамның малае, Нурмин. Ну, рус телендә. Әйтәм, аның татар җырлары да шулаймыни дип шаккаткан иде. Дуслар килде кунак. Сәлам. Все. Ул бит Радив Кашапов түгел, вы перепутали. Ул икенче Тәбриз Радив кызганычка каршы килә. Ну, бит аның кулын кыскан кеше. Мин дә җаным белән үбешкән. Мен белмим, Радив белән 3 көн рәттән көн сайын очрашып, 4 сәгать сөйләшеп торган кеше бу. Казан кайнында 40 минутка түзә Радивне мин 3-4 сәгать түзгән кеше. Түзмәйм, кызыксынып тыңлыйм. Әмин түздем. Назлыгөл язган, телевизор юк, сез булмасагыз, мин Comedy Club карар идем бәлки. Сезнең белән кызык та яңалыкларда беләм. Бер кеше. Бер кеше. Әйдә, утыртабыз Тәбризне уртага. Все, мин киттем. Кызарак кай. Кай киттем, фотога төшеп китәбез безне. Дустым, ахират. Син сораулар әзерләдеңме Тәбризгә? Юк. Тәбриз үзе сөйли бит ул. Сорау бирмәсәң дә. Ярый, Тәбриз килде. Без Тәбриз монда утырабыз инде 6 сәгатьтә 50 минут име. Телләр ара. Нормально. Мин бер эшне башлаган, ничек сыярбыз. Чөнки мин карыйм, экранда да уже урыны юк. Нөле куйды артына алай. Юрый инде әйтсәм. Кызык ди, татар телендә җитмәсә. Кемнең телефонга төшә? Или мин телефонга төшереп бирсең әле. Хәзер как раз Тәбриз юк, төшереп. Ничек монда поэтики стрима? Мин параллельно ничектер кабызырга. Если можешь, все ярый. Мында. Ой, нәрсә төшәсәң дә. Мин просто таныштым. Син можешь банкет провести. Сез Тәбризне беләсездер инде. Тәбриз ул безнең бик якын дустыбыз. Менә Назлыгөл Тәбриз сәлам ди. Бик күп кеше белә Тәбризне. Алдынгы фикерле. Баталовка 35 яшь оказывается. Эш атнадан 36 була. Камил безне туган көндә шакасында. Без Ала бурычлар. туганлашып беттек. Так, Инстаграмны булай итеп эшләп. Юк, тотра. Син куясың? Минем бар штатив кирәкме сиңа? Ва, супер. Мин бит блогер, минем штативым бар. Анда блогерлар күбәйде әле. Бу зараза. Бу туры эфирне Безгә без кофе сатабыз бит инде. Бер кыз килде. Улай әйтәм, мин блогер, яңа мин бушлай кофе. Мин әйтәм, ә син ничә подписчик кертә? Инста блогер. Улай әйтәм, 1300. Мин әйтәм, түләй китап кыйммәтрәк, чөнки миндә 10,000 подписчик. Улай әйтәм, типа безнең Мариялга типа нормально. Мариялга шулай. Сез мин аңладым. Мариялда күптән түгел этноблогерларны җыйганнар иде. Һәм беренче этноблогер Исән нәрсә ул этноблогер? Белмим, үзләре беләдер. Бу туры эфирне, менә бу өлешен сез Тәбризнең Инстаграмнан да карый аласыз, Тәбриз, шулаймы? Хәзер настроим. Это консервирование. Вообще мында. Кайда? Кайдасың?
Казан кайный. Лейла. Күбрәк аралашырга кирәк. А прикинь, қазір тұрады такой ебошный, типа, сәлем, дуслар, буква. Камера Стрим, дистрей. Беренче стрим Казан кайнына. 16 выпуск. Язылыгыз Казан кайнына. Сен бар отырмын өзім күшейін. Мен бүгін тыңладым 15 выпуск. Güzel o güzel mi? Одан кейін театр фотоны. Güzel. Tiyatro fotoğrafı güzel o. Театр хатыны. Бик төгәл тасвирлама, кстати. Әйдә, әлегә анда Ләйлә нәрсәдер эшли. Безнең кунаклар үзләре белән үзләре таныштыралар, әйе. Менә үзең турында сөйләп кит. Мин X приставкасы белән Экс-бубы. бик күп нәрсә дип атала инде ул. В общем, бик күп должностьлар минем. Миллион. Но алар бөтенесе дә X приставкасы белән. X-рәис, в общем, X-член. Ярыймы шулай дип әйтергә. Татар стримында. Это в Таиланде шулай әйтәләр. Ну, в общем, шундый X-лар бик күп. X тот, X этот. Хәзерге вакытта Хәзер мин әле дә Татар конгрессының милли шура әгъзасы. Платформада просто экс-председатель, тоже сиха волонтер. советта. Әйе, типа волонтер. Татар милләтенең волонтеры. Нормально. А волонтер чего что şimdi var tercüme. Мужская эшләүче. Ну, менә җан Ярдәмче. Се. Хәлбер. Хәүтер, әйе. Һәм сиңа Ләйлә берничә сорау әзерләнгән, әйеме, Ләйлә? Birinci bugün как раз Reddick'ten seçip gittik. Siz Reddick'le nичек tanışıp, nичек Казан кайнына уйлап таптыгыз? Мен ул подкастны беренче итеп алып барырга, эшләргә, бүтән спойлер кирәк. А то кешеләр язалар, что кызлар повторили с вас. Скалплысти. Ну, халык фикеренә каршы килеп булмый инде. Килешергә генә кала. Ләкин мин нормально отношусь к копиям, как бы. Кай вакыт копия лучше, чем оригинал. Вот это не копия, говорят косплей. Әйе, косплей. Ну, сезнең тапшыруында мин карап барам. Афәрин, мин бик шатмын, чөнки әле моңа кадәр платформада эшләгәндә мин һәр вакыт әйтәйдем, әйдәгез, менә YouTube'та контент юк диярлек татар телендә. Һәм без әйе, ну барыбер татарча да сөйлисез инде. Һәм YouTube'та кем анда керә, һәм анда ул нишаны тутыра татар контенты белән. Ул, в общем, аңа афәрин диячәк милләт. И хәзер бит инде шундый контент чыгара торган вакыт. Һәм безнең һәрбер кеше фактически контент чыгара ала. Һәм аеруча без үзебезнең команданы мин гел үгетли идем, чөнки карыйм, берсе тарих белгече, берсе иҗтимагый эштә анда 15 ел, берсе анда супер журналист. Һәр берсе аларның бер СМИ кебек. Һәм алар әгәр дә подкаст чыгарса, YouTube канал ясаса, Instagramда чыгарып барса, язып барса, әллә нәрсәләр безнең контент бермә-бер артыр диде. Ничектер менә ниндидер курку бар и плюс еще продюсирование безгә җитми. Үзеңне турында сөйләү, менә кешегә өйрәнмәгән ул безнең читерлыкта, әйеме? Әйе. Ну, белмим. В общем, мин уйлыйм шундый продюсерлар җитми. Вот мин хочу үзем волонтердан бу милләтнең продюсерына. Әйләнергә. Шундый должность бар монда, милләт. Уйлап тапсаң, әйдә. Һәм шундый, на самом деле, күп кешеләрне без илһамландырдык, үзебез дә нолдан башладык. Күп әйберләрне вообще беркем дә уйламаган эшләрне эшләп карадык. Без вечный стартаперлар идек. Һәм мин башкаларны да шуңа үгетлим. Һәм Рәдиф белән мин теге эштән киткәч барыбер кала бит инде шундый ниндидер хис нәрсәдер эшләргә, ниндидер кичкенә булса да үз өлешене кертеп барырга. Без Рәдиф белән һәр вакытта да үзара сөйләшкәндә безгә бик кызык, икебезгә. Һәм без, ну, Рәдифкә бик үк кызык түгел минем белән, дөресен генә әйтергә кирәк, просто ул мине ярата, ул без дуслар һәм просто ул мине яратканга. Без дуслар, Ул мине ярата һәм шуңа күрә, ну, әзрәк сабыр итеп тыңлый ала мине. Миңа бик кызык аны тыңларга, аның музыкасында һәм ул нәрсә сөйли музыка турында, театр турында, кино турында. Аны фикердә ушый димәк сән. Әйе. Һәм безнең аның белән
вообще танышу да кызык. Мен үземне мактап кетем институтта. Һәм мин мәсәлән, Дөньяда булмаган хәл. но безнең милләтнең бит ике проблемасы бар. Башы кешеләргә кызыкмы милләт турында? Кызык. Безгә кызык, монда точно шул гына плевать. Буларга нәрсә? Бу. Вошым Лейла. Лейла вошым безнең милләтнең ике проблемасы. Берсе продюсерлар җитми, икенчесе стереотиплар. Безнең бик күп стереотиплар бар безнең милләттә. Булырга тиеш түгел дип әйтүчеләр мин бик күп. Былай булырга тиеш түгел. Или бу татарча түгел типа. Татарлар булай эшләмәгән дигән. Ие. Һәм бу чем стереотиплар. Без бөтенебездә без нәрсә турында сүз бара. Мин менә никадәр яшим, ул стереотиплардан бик күп итеп арындым вообще. Бик күп итеп. Һәм миңа мәсәлән кешегә карыйсың һәм уйлыйсың. Ләйлә. Карыйм, менә бу кыз беренче танышабыз, например, да, вроде шундый гел елмаеп тора. Наверное, бу блогер наданрак бер кыздыр инде там, хи-хи-ха-ха. Например, шулай уйлый кеше. Или алсу, что-то жидди, типа, усалрак, вредный, наверное, был. Татар кызы, да? Если мин попал в точку, это случайно. Но мәсәлән, мин ничек уйлыйм? Вау, нинди яңа кеше бу. Нинди кызык бу. Һәм Радиф шул минем жадность на людей, в общем, жадность и любопытство, менә ул был жертвой, в общем, удовлетворения моего любопытства. Ничек итеп булды? Курман булып. Эстониядә булды Европа татар яшьләре форумы. Һәм анда килде Радиф Петербургтан, ул анда яши иде. И карыйм шундый кара нидә, толстовкада, капюшонда, менә булай күзеңә карамый сөйләшкәндә. Ул карамый сөйләшкән. Юк, хәзер вообще үзгәрде. Хәзер ул башка Радиф. Яның гитарасы эленеп тора, и барды да утырды, короче, менә мин белмим ни өчен, но минем башында калган шул картина, бәлки ул дөрес түгелдер, ләкин менә ничектер шулай истә калган. Ул утырды сәхнәгә, и мин уйлыйм. Нинди кызык кеше бу вообще. Каян бу, нәрсә бу? Хотя анда башка кызык кешеләр дә бар иде. Альфред Бустанов, мәсәлән, безнең белән бергә яшәдек анда. Бер төн уздыргач, дуслашып киттек. Һәм без дуслар инде. Кесе ерсин сөйләгән. Ул мине ярата. Без дуслар. Юк, все нормально. Ата-ана бар, ике баласы. Һәм бу бер нәрсәгә дә комача. Чөнки гаилә шикләргә тиеш түгел, ул хамландырырга тиеш. Әйе, ансәдер. Бу безнең Казан кайнымыз без Радифның Тукта, әйтеп бетерим әле. Юк, бу сөйләгәндә бик күп әйберләр ачыланасың. Әйдә. И танышып киттек тә, ул шуннан Казанга күчкәннән соң килде миңа беренче зур интервью ясады бизнес онлайн өчен. И ул вообще безнең шундый сообществоны ачты, шул бизнес онлайн өчен, аның аша кешеләр өчен. Ями мюзиклар белән, анда Ильяслар белән, кем альтернатив музыка белән шөгыльләнә. Ул в общем бер туктаусыз язды. Һәм исемдә, что беренче зур интервью Радиф алды. И ул үзе дә подтянулся ничектер, и вот без киттек тә. Һәм без бик яратабыз шундый проектларны, аеруча мин менә иң кадерле проектлар, ул вообще кешегә аңлашылмый торган проектлар. Мәсәлән, Җәдид Фест. Ул кешегә аңлашылмый. Ну, анда күп әйбер без беренче тапкыр ясыйбыз. Анда, мәсәлән, без ясаган идек беренче елны Хади Такташ нон-стоп. Әйе. Мин булдым. Анда 3 сәгать Радик Салимов электронный музыка, уйный, Радик гитарада, янда Айдар Хәлимнән алып, белмим. Ниндидер татар панкына кадәр анда Такташны укыйлар нон-стоп. Ну, белмим, ничек менә аңа бик как бы аны придумать же надо. И эшләргә, и уйларга бу кешегә кызык дип. Гадәттә нәрсәдер эшләр алдыннан уйлыйсың ки, мин вообще кешегә кызыкмы бу. Мин яратам кайчан Радиф әйтә. Вообще без аудиторияга типа уйламыйк аудиторияны. Без өчен. Куражимся. Аудиторияны үстерәсең шулай иттереп.
Güzel. Sen oturmasam neydi o soruyorum. Да, men вообще qiziqdim sizni do'stimga. Ham shunday ayberlarning birisi тоже mana ularda давай podkast, вообще podkast degan ayberni kim bilmay, u в общем mashinada borganda amerikanlar turli ayberlar tanlarga yarata, shunga ko'ra Amerikada bu big populyar format podkast. U radio, internet aşağı tanlay turadi. Ham То есть turli topshiriqlar. nishundir bizning elda u qat'iy populyar bo'ldi. Hozir Ko'pdandan kirgan edi bizda. Aynen. Netine kirip baran mesela benim kabir bloggerlar yazdıgan Instagram'da. Telegram kanallarında alanın yortsadık podcastlar işleri. Просто сүйшіп бара, мен сүйшіп бара, сен тыңлайсың, тұрмышың қоя барған. Instagram'da түсіріп тұра алмай ол. Проблема ол ашығып жауап бере ала. Да, ayber, kısaca yaxshi ideya bu. Bilmiyorum. Qara biz bit qisqartamiz. Balki qisqartilmagan variantini biz qo'yib boramiz nega? Telegramga. Шап ideya. Ну, в общем, ularda ну, Rossiyada hozir podkast u biznes. U biznes industriyasi o'sani. Hozir kim birinchi podkast prodyuseri bo'lar? Tatarda shu o'ngishga erishadi. Ham u tabriklar. Yo'q, men nabar to'g'ridan maksimal Tatar tilida bitta podkastlar yo'q. bor. Sayohatnoma degani bor. Ezilib yo'lini. Allarda sizden olan diyeyim bu. Yo'q, ular birinchilab boshladi. Shundan so'ng til turida Ildar Ayupov yozsa, bu sayohatnoma. İdare yapıp tutaş işini uğraşmışsın. Ildar ikisida tatarcha ishlaydi. Til turindagisin yartilash tatarcha, yartilash ruscha yozsa. Til turindagisi ikkoviga chiqdi. Chunki Ildar Ayupov u big degan yarata, perfeksionist. Ham Alina Ezini yo'lini ham uning xotini Aygul Ayupov. Ham tog'im birov bor, studentlar yozsa jurfatda. Ular birinchi boshladi. Podkast deb ataladi. Siz tinglamadingiz-a? Yo'q. Siz o'xshagansiz ularga. Sizning olib boruv manera ularga o'xshagan. Ularni qayerda tinglab bilasiz? Tilasa qaysi podkast platformasida. Podkast. Podkast deb tinglamiz. Podkast sayohatnoma Ildarni qanchik Nishikdir Ildar Ayupov. Xatirlamang. Ham qozon Просто qo'yiladi. подкастlarda, мне кажется, перфекционизм o kerakmagan. Kerakmagan. Men de kelishaman. Yani idare ettirib Bizda boshda mana Radif bilan просто sug'ishga chiqqan kim сөйләшәйdik. Shundan so'ng yozalar edi bizga. Ham men o'yladim, u bir kimga da qiziq tugul. Mana men sizga kishilarga kim 11 kishi kim bizni qarashlarga aytam. Mana agarda podkast tilasangiz yozarga, ну o'ylab qarag'iz, biz boshladik, podkastni bilmaylar Rossiyada, tatarlar тем более bilmaydi. Tatarcha podkastlar yo'q, konkurensiya yo'q, продвижение yo'q, kanallar особо yo'q. И biz просто еще temu sayladik, madaniyat turida zamoncha. То есть biz o'tiramiz yarti soat o'tukan turida сөйләшib. Во-первых, o'tukan narsa ol ani 13 kishigina biladi, как бы, да? И biz o'yladik Nurbek, yo'ldosh ko'radi. Tabrik Radif. Ну sen yarti kishisin bilasan. Ham biz aning turida сөйләшәбез, ham ne g'ajab bizning albatta birinchi chiqqan bir u eng populyar bo'ladi albatta. Chunki anons beradilar, SMI yozadi. Ayt. U butun proyektlarni qiladi shulay deb optiramas. И bizning anda bir oydan so'ng как бы spot, shuna mana nechanda 16-15 chiqarilish bizning. Ham bizni hozir 1000 ga yaqin kishi tinglaydi. Ana hozir 1000 kishi tinglaydi tatarcha podkast o'tgan turadi. Mening uchun bu bek g'ajab, chunki biz ana ishlaydik. Faqat o'zimiz ishingina bizning bilan klub, uning bilan men bilgan 100 aktiv kishi kimga dil можно положиться, shaltiratirga, so'rarga, Ular uchun deymi? или ular bilan birga narsadir ishlarga. Mana shu 100 kishi uchun biz transferировали o'zimizning ideyalarni, o'zimizning fikrni, biz на них работали, думали. Ну, nechikdir toshib chiqib ketdi-da, mana Qiziq yaxshi. Degan demak tamoshachisi bor tatar podkastlarning. Bor. Tatar tilida chiqqan kontentning da tamoshachisi Ye, bor. o podkastlarga Albatta. Instagramda da, o Vkontakte yozishdi. Тем более biz hazırlab berdik Lekin ishingni. u Hozir shekilli. shularga, U shekilli. shularga просто netirgagina kerak. Shularga ham minuli mali tag'in biz ham специально yosadik men ketgachda.
как бы пока бөтен кеше менен турында сөйли, анда тәбриз кем икәнен пока беләләр. Нишләп киткән икән ул дип. Без яздырып калдык, без шушы кешеләрне кызыксынган. В смысле, мен юсны кайтым бит. Yok ayten. Менә Ләйләгә әйт. Синең Инстаграмнан карап бармысыз да. Bana yazmasın. Yok İki dedim. Öyle dedim. Әйе, әйе шулай. Okul barmını bizim yol ay kurgaçtım. Мен okuған деген сөз. Син укымыйча алай кылмыйсың инде. Алайса. Yok. Шуна. Мен бір оқып, мен анда 147 кішігені жазылған. Ең қызық кішілерінен қолды. Мен оқып барам қарайсың. Что-то мне очень кеше бит. Мен просто отписываться ите башлаган идем. Кешеләр яза, ты что отписался? Мен ничектер уялып киттем. Мне кажется, что меня язылган реаль кешеләргә мин дә язылырга тиеш. Мин нигәдер шулай теге ответственность чувствую. Yok, мен yazılım. Ну, Аны карап бетер булмый. Инфошум. Ну, мин листаю, лайклар куеп чыгам, алар яңарып тора. Көріп тұрамыз мисың, ішмемді де Білем, бір көріп. пост жазар күніне. ішмемді де, көріп қора. Сен оны шығып қарапсың. Сторис түсіре ол. Ну, һәрберсе төшми. Ну, чем көн сайын как бы 100 кеше караганчы, лучше вакыт өчен кешене карап барга түгел. Мен қызық болған кішілеріне қарап. Yok, так, мен уже. Мен уже не могу, менің теге сформированный. Facebook'ta bir кешеләр минем ВКонтакте. А мен бесме, шул кішілер деке Фейсбукта алған бір жүзі, Инстаграмда бір, ВКонтакте біздің екінші. Әйе, шулай ул. Ну, минем дә мин төрлечә алып барам битләрне. Син бит самым белгечтән белергә тиеш. Мен білем, һәрбір социальшілердің өзінің ауысы бар. Соны Фейсбукта енді талашырға яраталар, көпсі. Шул қанда бір пост. Қайда? Фейсбукта. Шул постна қойған мекенсің. Инстаграмдағы и шул Фейсбукта. Ну да, Инстаграмда лайк кына куялар, Әйе. негатив язмыйлар. Әйе. Facebook'ta негатив язалар. Ну, зато Facebook'ta фикр язалар. Әйе, анда фикер торган халык. Әйе, аудитория башкача. Yok, anda şul kişi bulsa da, demek şul kişi bulsa da, o ne iştir, Плюс мин мәсәлән Facebook'ны гел куллана идем, үз фикеремне нигә әйләндерер өчен. Нәрсәле ул новостной поводка. Мин яза идем, миңа Екатерина Икенченең һәйкәлен куюлары ошамый инде. Если что yazan, iyi. Мощно шулай язам, и анда минем подпискада 5000 кеше ул потолок Facebook'ның дуслар. Яның мин белмим, 2000 ярымы журналист, наверное. И ул беләсме, настолько тиражировали, что менә Екатерина Икенченең һәйкәле тормый хәзер. Калган күле Сиңа буенда. рәхмәт әйтергән. Иә. Yok, Кстати, шул вакытта ТНВ кәҗәләре килеп миннән комментарий алдылар. И махсус указка буенча минем комментарийны кисеп, башка кешеләрдән сорап, типа, кирәк бит инде, ул әби патша бит инде, дибиме? Тегеләрдән уңай, как будто бер тәбриз кенә лашара, каршы. yok, Шулай чыгарган. вот сырыла шулай. Bu dürüst түгел бит инде. Әйе. Dürüst түгел бит инде бу дип сорашты. Әбилер югал код дөрүст түгел. Дөрүст бит инде дисә. Әби генә түгел, анда ниндидер яшь ахмаклар да бар. Но без аны бик каты форсировали шуннан соң. Журналистлар и уже безнең контрольдан, минем контрольдан фактически китте, ул анда әллә кайларга таралып бетте дә анда. Обращениялар белән, ниләр белән, и в итоге куймадылар. Yok, ama мен сен şu ахмаклар тиресинде дирин. Мен миңа бу бейим 12 тирен юкма, мен бик койган дишекти. Миңа анди уйлар килмеди. Biz әйтәм, миңа укытучылар ничек укыталар деймен дәресләрне. Безне укытучы сөйгәндә, бездә егетсезникне гел уңай персонаж дип укыталар ул. Әйе, безгә дә. Татарстан тарихыннан. Әйе, Ләйлә, кара, андый очракта, Үзеңә укырга кирәк. белмим, мин шундый банан әйбер әйтәм хәзер. Бөтен аудиторияга гафу, ну мин үзем ничек эшлим? Мин гадәттә бу өлкәдә эшләгән һәм бу өлкәдә нәрсәдер разбираться иткән кешеләрнең фикеренә тайынам. То есть безнең милли эшләрдә һәр кеше үзен специалист итеп саный. Ну, мәсәлән, әгәр дә кеше 10 ел ниндидер авторитеты булып, фикере булып, эшләгән эшләре булып, нәрсәдер әйтә икән, мин аларга колак салам һәр вакытта да. Бу милли эшме, белмим, анда сантехникамы, любой эштә бар специалистлар һәм экспертлар. Мәсәлән, мин әйтәм ди, Ләйлә, Екатерина икенче кирәкми. Чөнки ни өчен мин аны әйтәм? Мин не просто так, что ул миңа ошамый, или мин анда һәйкәлләргә каршы чыгучы кеше. Алай түгел, понимаешь? Мин карыйм, ага, моны финансирует
какое-то общество. А это общество еще отметилось тем, что алар Иван Грозныйга хайкаллар койгандар, һәм гомумән алар хәзер шундый политика алып баралар, за свой счет акча бирәләр дә кызыктыралар да шәһәрләрне. Һәм шундый имперский именно символларны куеп чыгалар ил буйлап. Ага, безнекеләрдә бик каты тиз ризалашкан Сара Садыкованың һәйкәле ята ангарда, куелган килеш. Нәрсәсе начарана куйды. Акча юк диләр гел. Ә монда сразу акчасы да табылган. Бу сәер, мин разбираться итә башлыйм. Ага, карыйм, оказывается, акчаны биргә әзер кешеләр бар икән. Шуңа тиз куялар икән. Кем алар? Алар Иван Грозныйларга куйган һәйкәлләрне. И вообще булар нәрсә өчен һәйкәл куя? Оказывается, аларның ниятләре шундый, мин аларның комментарийларын укыдым, нинди кешеләр икән. Разбираться иттем. Безнекеләргә лишь акча бирсен. И шул разбордан соң мин вообще карыйм. Ә Екатерина икенче, әле даже шуннан соң да мин шикләнәм мәсәлән. Уже понимаю, что что-то не так. Я думаю, а может быть реально Екатерина шундый бийик шәхестер, что аңа надо 5 знак куярга Казанда. Чөнки аның бар каретасы, менә монда гына. Аның бар теге галерасы, но аны беркем дә не замечает Петербург урамында барганда. Аның исеме кушылган, әле нәрсә генә юк Екатерина әйме. Мин шуннан карый башлыйм, оказывается, ведь Екатерина шундый юк теге зачетный хатын булмаган. Оказывается, ноғайларны кисеп суеп бетергән халык буларак. Ну, нормально, адекватный кеше була алмыйчы инде, Россия сәясәте шуның белән бәйле. Шуннан соң карыйм, оказывается, яһудларны черта оседлости ясаган. Понимаешь, бу бит вообще хәтәр хатын икән. Шуннан соң думаю, ну ладно. И әле моннан соң да тагын бер аргумент эзлим, карыйм, ачам, итегендә эскизларны таба. Каядыр анда әллә кая, оказывается, эскизлары ята икән, конкурс объявляться ителгән. И анда муллалар менә булай баш игән, кол сузып тора, Екатерина алардан 3 тапкыр зуррак, и буларга Коръән бирә менә булай. Понимаешь? И мин все это собираю и әйтәм фикер. В твоем случае не надо как бы быть там. Слушай, мин вообще һәйкәлләргә каршымы или за? Син бу эшләрдә уйлыйсың. Блин, мин тәбисне беләм. Ул в этой теме шарит. Как бы ул бу эштә эшли. Как бы мин аның проектларын беләм. Кеше буларак беләм. Давай-ка мин, раз ул призывает, надо поставить подпись. Yok, men andine вообще секундunda эшлейм. Да. Yok, мен башкалар, син үрнәктә генә. Вот и все. Шулай технология эшләү. Так что, не, яныңызда булган кешеләргә ышаныгыз. Молодец, дөрес дигәнсең. Камил. 35 яшьлек Камил. O acında yaşay. Рәхмәт. Һәм 3 атнадан санап туган. Котлы булсын. Если подсейсің құрасың, мен секундында на меня 10 yıl бойы оқытқан оқытушының сөзін, мен фикірін өзгертіп. Biz гомумән ул сөйли белә. Оратор осталыгы бик көчле һәм үзенә кеше карады. Yok, мен де сөйли білем, lekin мен кішінің фикірін өзгертерлік сүйерлік күшім жоқ. Şu an kuramın. Çünkü хатын кызга бик ышанмыйлар. Нели сексизм менә стафиру. Феминизм турында сөйләшергә. Син нәрсә Казанда, Татарстанда феминизм булырга мөмкин ме татар халкы арасында? Син феминизм дигәндә нәрсәне күрсәтеп торасың? Менә ир кеше белән бергә эшләү, бергәлектән бер төрле зарплата алу, аның фикере дә эштәгә киришкән әйбер. Я шундый феминизм шуны әйтәм. Ну, синең феминизм вообще супер. Идеально белмим. Ну, у хәзер дә бар. У бит бар хәзер. Yok, baribir mesela әнием болып кетті, мен металдар конкурсында, оқытушылар конкурсында ир кішілер көбірек жеңе. Çünkü алар анда эс, оқытушылар арасында. Ama аларға әзіркіне мотивация береді, что жеңдірек. Аңлайсың ма? Бұл бетінде дұрыс түгел. Статфактада оқығанда іш жігіт еді бізне. Ир мәселелерде дүртлі қоялар. Татарларда көчле инде сексизм дөресен әйткәндә. Менә минем урынга мәсәлән татформда калды Лина. И мин уйлыйм, һәм ул калганнан соң мин күпме тапкыр ишеттем, кызны калдырдыгыз инде. Егет булырга тиеш. И хатын кызлар әйтә ишен. Мен аларга әйтәм, бу сексизм. Мин уже арым аны сексизм дип атарга уже. Мин просто нахер пошел нахер дип әйтәм башлады. То есть мен настолько yok мен җавап бирмәдем алай, мин аңлатырга тырыштым. Но сексизм көче. Во-первых, феминизм син шулай дип, шундый прикладной ягын әйттең син. Гомумән алганда феминизм хәзерге вакытта Россиядә шундый дәрәҗәдә ул үз алдында шундый максат куя.
Xotin qizlar kishi. Yok. Men ne asparibu, no feminizm o'z oldidan shunday maqsad qo'yadi. Menimcha u durust maqsad. Chinakta xotin qiz u kishi, hamma kishi bular qaraga kerak birinchi shiratda. Men o'ylayman u yoqdan men uni huquqlayman. Ham menga dalil bor. Особенно татарларда. Татарларда особое отношение к женщине. И xotin qizlarda особая роль bor. Nima tarixdan dalillar bor. Birinchidan bizning tatar xotinlari qodim bo'lgan, masalan, Muxlisa Bubi u qodim, u narsa degan so'z. Shariatga tayanib hukm etuvchi kishi, shariatskiy sudya. Dunyoda bir qoya yo'q. Musulmonlarda bir musulmon xotinlarda yo'q. Bir tatarlarda bor. Simbika obrazi bizda bor. Bizda ijtimoiy turmushda aktiv bo'lgan xotinlar bor. Ham bizda obstaylar fenomeni bor. Obstaylar fenomeni, то есть xotin qizlar orasida o'z fikrli, avtoritetli, bilimli xotinlar boshqalarni dinga o'rgatadi, axloq tarbiyasi beradi deb aytmaydi. Ham вообще lider ular orasida. Obstay fenomeni bizdagina тоже bor. Boshqa bir qoladi. И вообще bizda, мне кажется, oilalarda da bik ishri, что xotin bosh. Ну, xotin muyin. Xotin muyin boy. Yo'q, на самом деле принимает решение даже xotin muyin qizlar. qo'ya borish, u shoy bosh. Ham iratlarda o'ylay boshda xotin bilan tenglashadi. Ал ират kuchsizligidan chiqmaymiz. Ну, yo'q. Ne için? Sen ayt ne işin? Men necha bo'lgan javob bergadim. Chunki men umumiylashtirish вообще yo'q. Kayber yigitler, erkekler bizde şimdi jibigenrekleri de var indi. Fakat total yigitlerin Ну, слушай, soylarında indi. вот меня bu обратный феминизм сидит. Обратный феминизм. Mужа-ненавистничество, ребята. Yok, ben yaratan bir kişilerini... Особенно jibigenlerinde. Yok, jibigenlerini yaratmayayım. Nega olaysan da aksat yasadım. O son sıra onunla. Emin şunu turda sıradım. Sizga jibigen yigitlar ishim. Yok. Ne deydi? Buldaklı. Qar qila turgan. Allah turgan. Sizga нравится подчиняться. Мен замужем деген сөзді yaratan болса замужем за мужчиной деп аталау. Менің менің үшін ол ең керекті момент. Кейбір бұл да түгел меңа мақсат. Именно замужем етіп өзіне христі. Ну, мен бұл шырақта теге феминизмны бик каты гаеплиләр бездә, анда шырақ аталар аларга. Ләкин мин аларга теге спокойный карарга башкаларны да үндим. Чөнки һәр вакытта да кичкенә генә группа, яисә инициатив группа, инициатив төркем мин үз өстендә аны хис иткән кеше буларак әйтәм, ниндидер активистлар нәрсәдер, ниндидер проблеманы җиткергә телиләр икән, бөтен кешегә дә. Ау бөтен кешегә дә кызык булыр. Понимаешь, бөтен кеше дә аны белән кызыксынмый. Мәсәлән, татар теле. Блин, ну 98-95% Россиядә нинди татар теле аларга. Как бы алар белмиләр, может, даже что татар теле бар. Афганистанда бар татар курслары. Но проблема юк дип әйтеп булмый бит, проблема бар. Безгә ничек җиткергән менә халыкка, что менә Россия күләм шундый проблема бар. Ничек җиткергән? Естественно, син используешь катырак сүзләр. Кискенрәк әйтәсең. Ишетсеннәр өчен. Новостной поводларда шундый маңгайга бәрә торган. Кулланасың. Ну, ничек тагын безгә менә 10 кешегә шу проблема турында җиткерергә, понимаешь? Һәм бу очракта феминист карлар да шуны куллана алар, күп түгел активистлар һәм үз эшендә шундый кискен сүзләр, бәлки ниндидер акциялар кулланып, үзенә игътибар җибәрә. Ул вакыт узганнан соң тынычлана. Алар чөнки күпертеп чыга да, шуннан әзгенә дигәни җәмгыять шуннан соң әзрәк теге. Тоже у якка бара да, ну тегеләр дә ускарак төшә, икигезләнә, уже җәмгыять. Адекват булып китә. У җәмгыять бәлки ул проблеманы решать итеп, уже дальше яши башлый, уже ниндидер бер өлеше. Юме шеш кырмаулар, менә бу әйберләрне әйтәсем килә инде. Шеш кырмый хәзер феминисткалар. Оякта. Бодипозитив. То есть, yok, body pozitif түгел. Именно феминисткалар
بالنسبه لنا كمفورت اي مين بتميمي موبا هي من يو بيتعلم تاني إيرك لساني لسان اي نو بتاع شري специально يندر رشن مش نجيب كل سكيمي قد ناخذ نتندي Слушайте, у нормально, кімдір бірінші ертір, типа фу нәрсе бұл. Ләкин міне мен аңлатам, мұның технологиясы міне общественник бұлара. Мен де шеш қырмас едім бір қояда, әгер де бұл татар тілі проблемасына иқтибарны көбейтсе. Қоралы. Bana bir daha bakayım. Vurdum da koydum. Қара, мында güzelliğe yazar. Güzelliğe, koysa güzelliğe. Bütün güzelliğe. Мен аңламайм мына. Иратлар белән бергә капма каршы түгел. Sen тілін білесің mi? Иратлар білән бірге, қапма қаршы түгел. Демек, güzelliğe шундай егет ұшый. Егетлер ұшый. Кім білән ол суғышмайынша, алар білән бірге апарышы. Güzelliğini мен бик яхшы білем, чөнки Güzelliğe әле укучы булганда, мен аңа язган идем ВКонтакте, ул ниндидер группа алып бара иде, минем яраткан туган телемә, татар телемә, Башкортстанда яшәп. Мен аңа әйттем, кая укырга керергә җыенасың? Киләсе кунак тимәхан иде. Сәләт президент. Мен күрмәдем, просто Мин вурман. тавышны ишетеп торган. Һәм сәләтте. Tamam kandar bulsa sələtə kırgız. Yemin Aydar Galip'in sıra şakırdım bu. Yemin kimmeydi? Ул сәләттә түгел димәк. Aydar Galip də. Yemin amdan şakırdım. Buradaki neydi? Sile. Yok, все, в принципе. Güzelliğe. Güzelliğe gruppa beraber Başkasında yaşayıp, Başkasında yaşayıp Tatar tele grupusuna. Hayır, hem şu vakitte o меня звонил. Поя operatörəsin, kazanıb desem bizim сообщество var. Qara, şitdə Әле дә yaşayıb эшне devam edir. бик молодец, güzelliğe фәрит. Şitdə yaşayıb торган татарлар турында biz бүген беренче тапкыр сөйләштек, әйме? Лейла Sen uzun şu kozanlık değil mi? Мин юк, Казанлыкы түгел. Мин Әтнә районының Ары авылы малайы. 3 яшьтә мин күчеп киттем Казанга. Үзем генә түгел. Тоя? Yok, to'xta. 4 яшьтә. Гафу. 4 яшьтә. Мин әлбәттә моны хәтерләмим, ләкин әти-әниләр хәзер миңа ничә яшь ва якынча шул яшьтә Казанга күчеп килгәннәр. Һәм мин алар белән бергә, кичкенә генә малай һәм мин әйтәсем килә, бик тә гел Türkçeden Kazan malайы, Kazan егете дип. Ләкин юк, чын барлыкта мин Әтнә районы Ары Һәм авылы. үзеңне шулай авыл малае дип хис итәсең. Юк, хис итмим һәм мин Сәлам Радиф. Нәрсәди? Расписаниене күргәндә фигня. Радифны шакрасы иде. Без вообще миңа дөресен әйткәндә уңайсыз, что мин бер үзем монда утырам, мин Радиф белән үземне комфортно чувствуем. Qara нинди сорау. Лейла гел шул сорауны бирә. Ни өчен читтә яши торган татарлар менә бу тел мәсьәләсендә, культура мәсьәләсендә, гомумән милли үзаң мәсьәләсендә активрак Татарстан татарларына карыз? Юк, активрак түгел. Бетте. Sporlaşmış. Мин сезне. Madem специалист. Экспертное мнение. Ярыймы шишсәң? Пожалуйста. Ринат Миргаязов, сәлам. Әйтә. Сәлам. Әллә ничә әйттегез инде, новостной повод ясау буенча мастер-класс ясый аласызмы җиңелчә генә дигән. Кара, мин түгел. То есть безнең сообщество, нормально? Безнең сообществода мин беренче чиратта спикер идем. То есть ниндидер бәлки катлаулы булсын, ул ниндидер тирән мәгънәле әйберне мин аңлата идем үз сүзләрем белән. Һәм сез дә аны сразу әйттегез, типа, ну, тәбрис инде ул, короче, бөтенесе дә аның шундый шомагына. И мин как бы шул әйберләрне аңлатучы гына кеше идем. Кем новостной повод эшли белә. Кстати, менә Айнур, минемчә, ул мастер-класс әйтә ала, берничә очрак булды, кайчан мине шаккаттырган. Как бы аның подсказкасы буенча эшләнгән эшләр булды. Мин әйтмәм кайсы конкретный. Һәм Айнур сөйләр. Мин үлем менә Айнур сөйли алыр иде ничек эшләргә. Шуннан соң безнең бар журналистлар, мин үлем менә именно журналистлар, беләсезме, не просто журналистлар, кем анда лентаны тутыра. Бу мына ашаган, бу монда барган,
bu mында істеген андай түгел, әміне кім анда шундай журналистский не бар. Үз фикрен әйтә торган журналист. Юк, үз фикре түгел, мында мөһим түгел үз фикре. Не, беләсеңме, азарт кемдә бар? Азарт менә шундай кемне Астрие анда. Менә шундай журналистлар, Гөлназ Бәдретдин, Рима Бикмөхәммәтова. Менә мин даже куркам укалатырга, алар берничә кеше бар, менә алар белән киңәшләшсәң, Ринат, һичшиксез алар мин уйлыйм отказ бирмәс шундай мастер-класска. Новостной повод создавать итү ул бик мөһим хәзерге дөньяда. Менә бездә алар бетермиләр, чөнки 12 сәгать ничә үт керәсез, не кирәк инде сезгә диләрме? Аннан соң нигә сез логотипка акча җыясыз? Артемий Лебедевка дип Күпме сорыйлар. җыелды, кстати? 14600 Бүген 10 мең җибәрәм дигән кеше җибәрмәдеңме? Юк, язмаган, 14 мең, в смысле, башкалар 4 мең җыйган. Юк, син узакча эшләп барабыз, хәзер әйтәм точно сыйпасын. 14689 сум. Ну, вообще, карагыз, акча җыю дигәннән, кстати, сезнең бармы сорау или мин сөйләп? Сөйләйик. Безнең бар сораулар, без аны бирәчәкбез соңрак. В общем, не, акча җыю дигәннән. Мин уйлыйм, вообще, тагын бер әйбер җитми, безгә шундай общественный кошелек җитми. Хәзерге вакытта бик күп кешеләр шундай авыр ситуацияларга эләгә. Кемнедер анда посудан таскай, кемнедер әзерлеклиләр анда, кемнедер укудан куып чыгарганнар, менә ике Кытай малае кебек, анда, ну и неважно, анда укыганмы алар, юкмы анда, ну, студент кем инде анда. Төрлечә укыйсың инде төрлечә. Янда әни фаиш белән тормаса, мин дә укымасам. Аның әти-әнисе как бы уже 2 ел аларны югалган. Менә алар, аларга менә хәзер акча кирәк уку өчен, түләр өчен. Менә андый әйбер дә булса, мин тоже бик шатланыр идем. Бик әйбәт логога акча җыю, чөнки ул скидываться итәргә өйрәтә безне. Безнең алай әллә ни күп диде, краудфандинг аша акча җыйган әйберләр күп булмады. Берсен әйткәндә, берничә проектлар булды. Бөтенесе дә дияр. Телекамал альбом хәтерләм. Рәхмәт, әйе. Хәтерләм. Мардан шуннар календарь өчен җыйганнар иде. Рәхим бай Саксык китабына Рәхим әйе. Һәм шундый проектлар күп түгел. Һәм без әле өйрәнмәгән китапны чыгарып 100 сумны бирергә. Ничектер менә авыру балаларга, ниләргә, әмма ниндидер гражданский позициягә яисә шундый общественный резонанслы әйберләргә акча җыярга өйрәнмәгәнбез. Шуңа күрә логотипка җыеп бетерсәгез, Анасы канҗыга җыярга. мин уйлыйм, әйе, сез өйрәнгән килеш, ну менә бу ике егеткә ничек менә хәзер эшләргә? Берсенә 100 мең кирәк, ялгышмасам, ну 1 елга мәсәлән җыйсаң, 130 меңме? Бер айга бүлсәң күп түгел, 11 мең айнаймы? Күпме татарларга бүлсәң, бөтенләй күп түгел. Да, ну мин татарларга алай өметләнмәс идем. Әйтәләр, без 5 миллион, һәр берсе дә караса, мин анда әйбергә ышанмыйм, и ул беркайчан да не работает. Ну менә ышанам конкретный кешеләргә, кем акча җыя белә, кем акча җибәрә ала, и юк, кем монотонда сөйли ала, Акчасын Акча җибәрә ала. кем акча җибәрә ала. Юк, көлке белән менә әгәр дә сез бу технологияны өйрәнеп һәм аның каналларын, технологиясын аңласагыз, бу вообще файдалы эшләргә шуннан соң җибәрә. Мин поддерживаю. 100 сум бүген калдырып китәрмен логотипка. Фаҗилада ул дуслар. Әйе, Фаҗилада. тамшыдан, 100 сум җыйды. Кем әле минем туган көндә Аделем, Айнурның тормыш иптәше әйткән иде сторieста, типа Тәбриз ничек син хәлләр? Әйбәт, мин әйтәм, ул әйтә, менә туган көндә концерт алып бара Тәбриз. Типа нәрсә синең вообще, нинди хисләр? Мин әйтәм, бик авыр миңа 100 сум җибәрегез әле. Минем картага. Да, прикол, әйткән бер 3000 җыелган да. Кешеләр просто кидали анда. Әле дигәндә минем әле телефонный книжкада шундый зур абзыйлар, апалар бар анда шундый влиятельный. Алар да җибәрә Тәбриз алган. Я бик күп булды, берәү җибәрә Уфадан анда Дамир әйтә, мин соңгы 63 сумны сиңа җибәрәм. Мин әйтәм, мин кире җибәрәм, юк җибәрмәм. Юк, кичкенә генә куйрык бит инде ул акча. Картда ята. Ничек җибәрмәскән? Әйе, гадәттә бит ясыйлар, типа минем туган кем һәм Котлисовский исем, менә җибәрегез фондка,
Мен что-то мен ойлаймын өзім ушул кадар популяр екен деп. Но Оказывается, мына құдай бул қошқан бит. Yok, bu prikol гына иде. Yok, Түгел бит инде. Чөнки бу прикол гына иде. Давай, Бер дөрес зур эшкә Алынсам булады. Да, рахмат. Менә мин дә аңа ышанам. Но ничектер бу Туан кыша жиям, ишер мен жиюсала, немен үшін күп болып да. Ой, Радмила әле генә Хакова җиде. Ул 138 мең, по-моему, җиде. Ну, Димешә алды. işte ima deseyim yani. Bit, dük kene oldan eğitti ana, dürüstlük yükseltti nişe in ağırı anlatırga kişiye. Nişe kişilere gidegen. Kişi özünün anğıra bulğun yaratmayı. Şöyle o kredi sen nimse fondqa. Baya barıga. Bir nide şapitlerdi. Ya çünkü ne rahat değil. Sen hakikaten anlatsam mı ne başlar bulay. Nasıl kezi? Ne jibere. Üç klik bilan bo'ladi. Burak işe ye. Слушайте, мен просто сопланамся, зор специалистлар. Давайте мен Қытай малайларына ақша жиырға тұтыныңыз әлі. Сын конгресс Мен бұл ярдәм итә диде. Kaldırıga. Мен қазір конгресста ашамын. Юк, мин Да, но мен СМИда оқыдым, что жоқ. юкмы? Жоқ, төләмейміз. Dediler ima. Кызык икән. Мен айтам, шуңа татарлар, бой татарлар, эзрәк кенә фокустарын шулай кишерсеннәр ие. Име? Мәсәлән, Карыйсың Америкада име, алар университетта укып чыгалар да аларның братстволары бар. Бер-берсенә ярдәм итәргә, укытырга ярдәм итәләр алар. Менә уйган, инде адвокат, юрист име бигеле. Кайтада кемгә ярдәм итеп була микән минем факультетта да сорый. Мен айтам, менә бу егет бар, менә аңа буш әле дип. Бу аңа общество ала. Но білесіңбі, мында ключевой слово братство. То есть, әгәр дә синең сообществода андай бай кеше юк икән, ул бу сообществоға ярдәм итмәячәк, скорее всего. Аңлайсыңбы син шуны? Үзенекенә булмаса ие. Әгәр дә аның уллары, балалары синең сообществода юк икән, ул шулай эшли. Мында ключевой слово братство. Ул университет үзенең туган җире кебек хис итә, һәм ул аңа ярдәм итә. Һәм шуңа күрә мин, әгәр дә сез гади кешеләр, гади дип әйтәсем килми инде. Менә бай булмаган кешеләр белән эшлисез икән, минемчә байларга өметләнергә кирәк. Безнең гел сорау бирәләр, кая безнең байларыбыз. Чувак, син аралашасың байлар белән, син алар белән эшлисеңме? Син бергә может проектлар белән эшләгәнсеңдер, может син берничә бай кешене тәрбияләгәнсеңдер или дус булгансыңдыр. Если это так не работает, менә байлар дигәндә минем дусларым бай гаиләләрдән, мәсәлән. Һәм иң башта башлаганда бик авыр иде, акча җитмәйде. Свободный бар булса, свободный берсен телефоннан. Ирезли. Тоже сексизм. Һәм мәсәлән, безгә җитмәйде, мин татарча сөйләшәмнең пром ролигын ясатырганда. Исламнар белән Тукай рэп укып, шундай ролик булган иде. Алар әйтә, безгә только за съемки надо. Менә 15 мең торады аренда мәсәлән. И минем дустым мәсәлән, Али ул әйтә, ладно, да, без давай миннән өлеш чыксын. То есть, менә минем окружениедә бар, минем сообщество, без сообщество була, һәм мин аларга мөрәҗәгать итсәм, алар акча бирә. Это так работает. То есть, әгәр дә син байлар белән эшлисең килә икән, тәрбияле байларга. Шуңа күрә без Айнурның байган көтәбез. Birden bir işmeke. В смысле, сидя самозанятый дома? Қараңыз, менің телефон батарейкасы отыра. Шуңа күрә блиц сұрауларға күшейік. Біздің 5 сұрау бар, бүтін қонақтарға аларды береміз. Бірінші сұрау, телевизор ма, YouTube ма? YouTube. Немеге? Не үшін айтасың? Ну, мен телевизорны сатып алдым 1 ел элек. Точнее, минем двоюродный брат телевизор өзенә алганда, миңа да салды, короче. Узур, менә бу картина. Узур дип санамам. Зур, инде зур белән чыгып җыйм. Юк, bundan зурак. Һәм Двоюродныйлары көчлегән. Юк, ул ниндидер акция туда-сюда, и в общем, үзенә дә шундый имега да. И мин белмәдем нәрсә эшләргә куйдым аны. Һәм антенналар подключать итеп тормадым, нәрсә бар, Wi-Fi-га тоташа сразу, современный. И приложение беренче в YouTube. И мин как бы YouTube'ны зур экранда телевизор кебек карыйм. Һәм подпискалар анда минем шәп, мин яратам, слежу.
Кайчан телисең шунда карый аласың. То есть телевизорда мен шундый банальный бер әйтәм инде. Сиңа кирәк сәгать, татарлар тапшырып карыйсың килсә, ТНВда сиңа анда, грубо говоря, 6-да утырырга кирәк. Блин, а мин вообще теге эшемне бетерәм 10-да. Балаларны шуннан яткырасың, только 11-дә генә син менә. Мин үзем генә нәрсә эшлим, столько всего. Син татарлар тапшырып карыйсың. Юк, а ул вакытта уже беткән була татарлар. Шуны әйтәм, YouTube-ны кабзасын, анда уже башка тапшырылыр. Анда бармы? Бар. Бүген ул хәтле. Юк, мин башка каналлар карыйм. Татар телле каналлар карыйсың. Татар телле каналлар һичшиксез карыйм. Мин уйлыйм бөтенсенә дә язылган. Үрдәк, менә бу үрдәккә дә язылган мин. Шуннан соң шундый популярлар аз бит инде алар. Мин не популярныйларга карыйм. Так, кемнәр бар? Татарча. Что-то хәтерләмим. Әлбәттә. Ну просто мин искә төшермәкче шундый канал, кайсы атна сайын мәсәлән контент биреп бара. Или анда, син беләсең 2 атнага бер точно чыга. Андыйлар что-то күп түгел. Сульфат сериал. 2 елга бер чыкты, 2 елга бер. Кадердә чыгып Бу теге Америкада пишмак Яңа сезон ачылды. О чыкты. Но минемчә формат устарел. Белмим, миңа җитми шундый журналистская работа, но YouTube-та. Пивоваров. Редакциясы манрак. Редакция, еще не поздно кебек. Анда. Да, точно. Ярый, киләсе сорауга күчәбез. Кыстыбыймы, эш пишмакмы? Ой, мин камерайдерсыз соңгы вакытта вообще ошаганым юк, һәм кешеләргә дә киңәш итмим, туйдан һәм камера. Алай сен нәрсә? Ну, мин в основном сиңа шаячак әзерләндем. Күбрәк яшелчә ашыйм. Һәм ит ашасам да шундый беләсезме, суда пешкән генә. И кичә мәсәлән мин нәрсә ашадым? Уха ашадым. Ну, бәрәңге скутули просто шупачын ашадым. Шуннан соң креветка бар ашадым. Алар кызмаган. Һәм шул парда пешкән ниләр, яшелчәләр и компот эчтем. Юк, балалар тугашты, уйный башлыйсың. Стереотип. Юк. Ишмәмсин. Иң кызыгы, мин шундый позициядә лучше әзрәк яшәргә, но тәмле ашарга. Мин уйлыйм, мине менә избиратели или татарлар или командабызда калды. Алар мине поддержат, чөнки ошол ризык менә Айнур подтвердит. Ризык ул сию секундны менә шушы моментында, шушы мизгелдә бәхетле була аласыз. Менә каптым менә шикар. Өйсә син и шунда ничек шулай тиз бәхетле булырга? Юк бит башка сулар особо. Шундый. Күне буе симисең дә соң. Ну, Айнур, ул синең өчен секс, как бы, понимаешь? Сию секундное удовольствие. Мәсәлән, Адель әйтә. Секс. У него вообще список неприятных дел может быть, понимаешь? Кара Адель безгә. Нормально Айнурны прожарить. Аны сырга кирәк бурая. Айнур киткәндә сорарсыз. Айнур әйтте ул. Һәм булдымы бу ашау мәсьәләсе? Тагын әйтер сүзең бармы ашау? Мин белмим, син сораулар бирәсең, мин җавап Мин киләсе сорау бирәм сиңа. Ашау бирәм. турында. Мин әзер. Авылмы, шәһәрме? Икесе дә, чөнки Ярый бер что ли? Беренчедән мин вообще шәһәр мәдәниятын алга сөрүче һәм шундый беләсезме теге татар шәһәр мәдәниятын Илон Маск кебек үземне хис итә идем бер мәлне. Без аны шул кадәр пропагандалы иде. Просто белмим теге юк, даже Илон Маск түгел, теге кем әле Соловьев. Соловьев шәһәр мәдәниятының Соловьевы иде мин, короче. И бер мәлне мин аңладым, что без алып киләбез, противоставляем, кара-каршы куябыз авыл мәдәниятын һәм шәһәр мәдәниятын. Хотя алар арасында айырма зур түгел, ул ниндидер социологларга, экспертларга, галимнәргә генә аңлаешлы айырма ул кешеләр арасында шәһәрдә һәм авылда яшәгән кешеләр арасында. Особенно бездә татарларда элек авыллар ул шәһәр булган. Беләсезме, ул булмаган шундый глубинка диде.
анда шарашали бизнес. Onda мәчеттә. Представьте, вот медресе, ол как университет, ну колледж булсын. Ул как колледж. И авылда колледж бар. Һәрбер Кайсы авылда бар колледж. Ул райцентрда да кайберләрендә юк, понимаешь? И анда булган. И мин уйлыйм, ул авыллар булма. Шуңа күрә бу бик шартлы рәвештә бүлү һәм хәзерге вакытта мин аларны бүлмим, әлеге әйтә идем, шәһәр генә менә язучыларны үстерә, тудыра. Или мәсәлән анда Тукай, анда Казанга килеп анда. кеше булган. Мин аңлыйм, что ярты сәгать миңа кирәк булды, или күпме мин монда отырам, чтобы алсу миңа әйләнде. То есть мин чыгып китәм, и шул ук сүзләрне, шул ук идеологияны алсу будет нести. Һәм шуңа күрә менә мин әскәнә үземне гаепле саныйм. Шуңа күрә хәзер һәр вакытта да әйтәм, менә авыл шәһәр it doesn't matter. Yok, anlasın Alson'un sıravında o kubregana kayda yaşar idi. Юк, анда юк, кеше ничек Шәһәрдә яшәр Мин вообще шәһәрдә яшәр идем, но ул да бик шартлы. Мин мәсәлән Казанның бөтен районнарында яшәгән кеше. Кировскидан кала. Һәм Казанда мин яшәр идем только үзәктә. Или за городом. Айнуркова. Куюки. Кстати, минем әнинең авылы югары Күйік. Нәрсәне аңлата Күйік? Күйген, выжженная земля. Онда что өтәләр икән? Киләсе сорау. Шалтырату яисә сообщение язу? Язу, әлбәттә язу. Мин шалтыратам шул чакта гына кайчан кешедән нәрсәдер сорарга һәм уговорить итер өчен. Чөнки мин беләм, что мин уговаривать итә беләм кешеләр. Сүз белән. Осыдан кармыйм әле башка окончательно тегенегә әйләнде. Оя барырга нәрсә эшләргә. Юк дип әйтә алмыйм ич. Мин аңладым, уже синең позицияңа бик яхшы аңладым. Лейла. Сообщение булса, аудиомы, хәреф белән язумы? Хәреф белән язу, әйе. Мин әйтмәкчем, что мине задалбали шалтыратып. İçtimai iş min işliydim atmasına, no yakşam bir günü min sirek yol eteydim, представьте. İşliydim gününe 12 saat. Big sirek 10 saat. Tağın da sirek 8 saat. Biz burada Kışı şaltırata. Şen bazarında ayda ben şaşkınım. Ayda iki bala ben barayım dedim, indireyim de. Ayda benim hatım. Ayda ötebrisinin fatına. Jelli hafifli bir tarafın çünkü sirek de Halınca. Onu ben şimdi de yapıyorum. Jelli hafifli. Evet. Bu menfaatlerden hangisinin yigitinde bu kurunmayın dedi. Sen hiç gerçeksin değil mi? Sen de irin kurunmayın dedim. Sen hiç gerçeksin. Bu şunday seyir sırav. Min на самом деле иде bir kurunaydım. Yok ne beyden bitinde bir şeyin pazarı. O bitin sen ben yürüyüp işimden de. Lakin sen işte kolay yürü birisi kimden ben işte araştırıp yaşam interviewlar verip o yürü bu. Мен шалтырата турында әйтмәкче. Шу вакытта, син эшләп утырасың. Кеше шалтырата и нәрсәдер аңлата башлый. Һәм мин элек, то есть мин общественник, мин һәр кешенең теге проблемасына төпченеп, ничектер сопереживать итә башлый. Со временем минем шундый мозг баш мие тулган, видимо. Миңа кеше шалтырата иде. Мин әйтә идем, минем кул астында язарга әйбер юк, язып җибәрегез әле WhatsApp-ка. Рәхмәт дип куя идем. Һәм әгәр дә ул язмый, мин онытам, кем шалтыратты, нәрсә турында әйтте ул шул ук секундта. Мин шундый сәләт барлыкка килде. Супер сила. Шуңа күрә мин настолько и мин башкаларны да аңлый башладым. Кемнәр әйтә, тәбрис яз әле типы язып җибәр, аңлат әле. Мин һәр гел аңлатма җибәрәм, әгәр дә реакция булмаса шалтыратам. Һәм соңгы сорау, ул бит сорау арасында син Шамил белән очрашсаң, аңа нәрсә әйтер? Мин очраштым аның белән. Юк, киләсе вакытта. Киләсе вакытта. Ну, без соңгы очрашканда, мин аңа әйткән идем, безгә мәктәп кирәк, полилингваль. Һәм ул барлыкка килде. Һәм ул бит бар. Приколом. Без очрашкан тел конфликтыннан соң анда президентны Россия сайлый иде. Һәм ул, то есть, аңлыйсыздар, тел конфликты.
Hozir Tatarstan, tatarlar shunday aytadi. Bu bitta gavzidan boshlandi. Hozir bizga aytadilar soylarmiz. Nechikdir mana Ana bizning bir şey söyler kerak yo'g'adan. Soyisi kelmaydi, no söyler kerakmi? O'pga bormaydi. shuni sezib, как бы chaqiralar kishilarni, tatar общественниklarini ham so'raylar. Narsa ishlarga как исправить ситуацию. Biz Metin Sharipov bilan ko'rishganda men aytdim, давайте без там кого за кого голосовать туда-сюда, давайте ishlikli shunday сөйләшү bo'lsin. Anlaganchilar, nilari bor edi. И значит, Metin Sharipov bilan ko'rishganda, men aytdim, Metin Sharipov, короче, mana biz ish taqdimimiz bor. Chunki bizdan ham jamiyat davlatdan nimanidir javob kutadi. Ham biz o'ylaymiz, что big durust, ham долгий играющий shunday javob bo'lar edi. Ham biz ham olib keldik ish konsepsiya. Birisi u tatar maktab tatarские школы будущего, kelajak tatar maktablari. U konsepsiyalar, u polilingvallik nilar yozilgan edi. Ham men angladim, ularning turida уже o'ylagan. Chunki men boshqalarini tigi скользко'ni aytib ketdim endi. Ana so'tunda bo'ldingmi bu idea? Men aytdim, yoshlar o'ziga kerak. Men anda sezdim, что u da bek qattiq bir shiyani. Chunki u aytdi, но men aytdim, bu ayb решается hozir, chunki u vaqtda biz уже переговор olib boraydik. Adonisda yasarg'ami, bunda yasarg'ami, o'rin saylab konsepsiyasini endi mexanika ishda ko'rsatgan edi, huquqlagan edi. И men o'yladim, что bu уже davom etadi и без дополнительного вмешательства. Men aytdim, u тоже so'radi, anishik решается. Men aytdim, mana shulay ko'rsatdi. Yarar, yaxshi. Tag'in narsa men aytdim, bu maktab. Ko'rsatdim, ulay birlarini berdik biz ham ulay aytadi, tag'in uchinchisi universitet bo'yicha, onlayn universitet. То есть onlayn universitet ulay aytadi, bu big zo'r tema. O'sha vaqtda Tatar universiteti turganda ko'p yillar seriyalar, nimadir modellar bo'lgan, proyektlar. Мне кажется, ularni даже anglab ta'kidladi, что onlayn edi. Но в любом случае ulay aytadi, bu важно. Но bu shunday big global как бы proyekt, ну mana maktab ulay aytadi. Biz mana da ishlamasak, kim bo'lamiz biz deydi. Mana по-любому ishlaymiz deydi u. Ham so'zida turdi, hozir polilingval maktablar shiltari tuzila, ham kelasi uchrashganda men Timur Sharipovga aytar edim, Timur Sharipov maktablar ochila. Hozir studentlar ham yoshlar turida o'ylarga kerak, chunki shunday problema bor. Men hozir o'zim studentlar orasida yuribman, ko'p so'zlasham, bor problema, menda tatar yoshlari ko'chib keladi, o'qirga keladi, hammalar o'zlarida illyuziyalar сразу bo'ladi, что bu tatar shahari, ular o'zini menda ideallikni his etmaydi, shunday kognitiv dissonans. Ham umuman, masalan, bizning kurslar salatlar, ular ishli ne bilan maktab bolalari bilan ham lager formatida. Demak, bular maktablar, bular lagerlar. Дальше федеральный kubisi yuqori o'quv yurtlarına yoshlar bora o'qirga. Bitti. Все, как будто tatar tili bo'lmaganda ish 4 yil ishida ular bu temadan ketalar, bitalar, ham bu bitalar Tataristonda qolib bilan da deyli. То есть kim tatar tilini biladi, u Tataristonga boshqa hislar bilan qaraydi. Ularni yaratan hamda qolirga tilaydi. Men boshqalar yaratmaydi deb aytdim. Mana именно tatar tilli kishilar nechikdir yopishib yotadi bu mening yerda. Ham agarda yoshlarning tatar tili, tatar temasi ketsa student chaqda, bu как раз professiya, ham o'zining kelajagini belgilash vaqti. U vaqtda ular aytadi, ну, что Татарстан, unda tatar tili kerak tugul. Что Kurgan, не настолько, конечно, но masalan, sen bilasan-da, Kurganni bilgan kishi bilganga kulib o'tiramiz. No mana tega ritmisi bilan aytdim. Ham Tataristondan ketishak. No mana Tataristonda ular qolirlar edi. Shunga ko'ra kerak tatar temasi yoshlar uchun. Ham u birinchi shiratda shunday polilingval maktablar bo'lgan kabi yoshlar o'zaklari, shirkatlar o'sha bu problemani yechib bo'lar edi. Mening boshimda ana formulasi bor. Nechik sevib jira olmaysan? Balki sen ishlamasang, kimdir eshitib, ana fikri. Yo'q, men o'ylayman, men ana yozarman.
презентация ушундай. Биздин көп жылдар менен форум ул бит деген форумын айыштырып, фестивальдерін айыштырып түгел, біз гел нелер концепциялар түзейді, түрлі кішілердің командаларını жиып, һәм мен ул эшкә өйрәнгән нелер шундай проект түзүү, проектное видение, һәм мен ул Дорожный карталар ясап, мен білмедім. әйе, адымнар, тискәре сценарийларны просчитывать. Мен уйлыйм, менә шулай берне ясармын да, безнең егетләр белән итеп, на общественное обсуждение да чыгарырбыз. Чөнки хәзер бит инде особо Валентин Шарипович белән очрашу булмый. Мен уйлыйм, СМИ аша ул идеяны җиткереп булыр. Короче, кыскасы. Адониста яшьләр бизәде. Юк, Адонис түгел, менә мин башка җиргә һәр кызга башладым. Ну, үзем өчен түгел, милләт өчен кызга. Һәм уйлыйм, файдалы булыр. Мин уйлыйм, яңа бистә. Яңа бистә. Речпорттан башланып китә һәм зиратка кадәр нәфис заводларга кадәр. Анда транспортта йөрмә, анда кеше барып эшләмәй. Анда нәфис заводы. Юк, сен кешенең ялына кермә. Юк, берни түгел. Сез теге татарлар белән күргән теге үпкәләтергез. Нормально, миңа можете маншырга, короче. Яңа бистә, мин беләсем, үземне сезнең белән теге нидер балалар бакчасында кебек хистә теге. Мин сездән не оскорбляю, шундый гади аңлатулар белән. Юк, мин аңгырарак Мин теге, да? Все, яхшы. Һәм ни өчен яңа бистә? Дөнья ул шәһәрләр дөньясы хәзер. Һәм ул шәһәрләрдә барлыкка килә шундый заброшенный урыннар, элек заводлар торган урыннардан бизнес, завод китә. Һәм по экономическим соображениям, чөнки кыйммәт һәм башкасы. Әйе. Һәм ул территорияга беренче булып иҗат кешеләре килә. Дөньяга. Иҗат кешеләр анда нәрсәдер эшли, точка притяжения. Башта брат җитәсе инде иҗат кешесе. Бузау урыны. Бузау. Әйе. Мин уйлыйм, ул граффити ул матур, но это другое дело. Ну, в общем, иҗат кешеләре килә, анда ясый башлый нидер үзәкләр. Анда бию өйрәтәләр, кемдер анда подвалда, истәрәк рэперлар записываются анда. Һәм шул урынга шуннан соң бизнес килә. Точка притяжения булганнан соң. Һәм ул яңара. Һәм яңа бистә ул һичшиксез үзенең яңартуын көтеп тора. Чөнки иске бистә ул уже шундый декоратив, туристик урын. Яңа бистә ул элек-электән шундый эшчеләр яши торган урын булган. Һәм анда заводлар, меховая фабрика. Без Җәдит фестны шунда ясыйбыз. Бер кайчанда фестивальләр узмаган җирне сайладык Меховушкада. Һәм шул территорияда ясыйбыз. Ул хабушмы ул? Юк, анда конкретно теге мехлар белән, тиреләр белән эшләүче урын бар анда. Ул цехта мин булдым. Шундай хорор. Милит заводы анда нәфис. Вот милита бая саталар, шулар. Без шунда бер офис арендовать итеп. Анда аквапаркта бар ул җирләрдә. Фан 24 бар анда, яе. Тоже точка притяжения әле дә бар. Менә бит син беләсең диген. Шулар җитә торган. Бер тапкыр булган. Вот. Шул да җитә. Карагыз, ну менә анда кеше кисен өчен һәм ул җир яңарсын өчен анда без керергә тиеш. То есть көтеп утырырга кирәкме? Менә кая безнең байлар? Кем кайчан моны эшләп бетерәләр? Юк, менә без керәбез. Байлар кирәк безнең. Ул без эшләмәсенә, акчаны бисеннәр дә без эшлибез. Безгә акча кирәк. Ну, в общем, менә анда без керергә телибез һәм мин уйлыйм, менә Җәдит фестта булачак декабрьдә без аны бирәтне ясыйбыз быел. Күргәзмәләр белән история одного экспоната анда була, анда перформанста була, нидер экспериментлар. Һәм без аны милитадан арендовалып, урынны шунда эшлибез. То есть бер кайчан анда фестиваль узмаган, бер кайчан концерт та булмаган, анда барып җитү дә кыен. Без мин әйткәнчә менә миңа эшли торган урын түгел, әйбер булачак, чөнки безгә плевать. Авырмаңа, кайфуем. Авырмак кешегә барып җитәргә. Мин дә сорамакчым, кеше килмәс дип куркмыйсың. Ну, килмәсә килми нәрсә. Безгә бер сәгать. Димәк, ул кешегә кирәк. Ну, 100 кеше в любом случае. Кеше үзе белми аңа нәрсә кирәк. Аңа әйтергә кирәк. Тем Менә более. сиңа Җәдит фестка барга кирәк дип әйтә.
Вот biz şulay aytamiz, telefon 500 kishi kelar minimum. Qolganlar anda 700 bo'ladimi, 800 bo'ladimi, в принципе, не важно. Bizga bir tomoshachi so'rab bergan, eski Bistaga nechik turistlarni ko'proq chaqirga kishi yurmaydi. Bir ko'p kishi yurmaydi. Masalan, Bauman o'rami bilan solishtirsam, eski Tatar Bistasidan faqat ko'p kishi yurmaydi. Men ilk tilar edim ulay bir kishi yurmay. No Bauman'da kibik bo'lsa eski Bista. Men tilamas edim eski Bista shunday bo'ldi. Может быть, men balki nimadir? Yo'q, saramliqda tugul, men balki shunday qortayam, ham konservativ qarim bo'lay birga. Lekin bor qozonning yuragi, bor qozonning joni. Jon u tibib turmaydi kun sayin. Ani sen sezmaysan-da, bilmaysan-da, lekin u sening bor. Ham eski Bista u qozonning joni bo'lib tursin edi. Aning o'z tinchligi, kishanda mana tinchlik, garmoniya izlab, shunday ilohiy motorlar, sof motorlar izlab kelsin edi. Amunda qo'yamunda osharga, давайте развлекайте меня, да. Ну, anlaysan. Qo'yamunda asollar gibi turgan eşekler. Ну, masalan, anda oshqanlar edi, трогательный зоопарк. Men bek qayg'irgan edim трогательный зоопарк ochganga. Chunki birinchidan u ko'rsatadi, tipi bunda tatarlar yashagan, ular mana kaycha asraganlar. То есть поливать что anda, men marjani yurgan u yo'l bo'yicha. Yo'q, kechada bo'lgan, marjani de kechada bo'lgan. Ну, блин, ну в общем, anlatib turmayman. Deydi, помнишь, formula bo'yicha. U o'rinsiz anda. Согласись? Yo'q, men qarshi bütün zooparklarda qarshiman. Yani не трогательный de kerak, mimali de kerak. Вот, sen de специалист, men de специалист, biz ikki yoqdan turli yoqdan qarshi. Ham eski Bista u shunday o'rin bo'lsin edi. Hozir onun Qoban ko'li bo'yin, mana qarshi yoqdagi kibik, bu yog'inda yomarta var. Ikkinchi yilg'ani tamomlaylar. Ham tamomlagandan so'ng anda hech shaksiz kishi ko'p bo'ladi. Lekin mana u shunday ko'p kishi jalb eta turgan massalar jalb eta turgan o'rin bo'lmasin edi. Ham masalan Bauman'da jalb etirish narsalar bor. Masalan, anda bor McDonald's, anda bor popsovoy muzeylar. Smagon muzeyi mesela. Ayy, masalan, tilar edimiz mana kishi kim yozdi. Tilar edimiz sen Samagon muzeyi marjani işte qarshida, ya Panay qarshida. Men o'lim o'rinsiz. То есть men Samagonga Bir qo'shildingmi? Ну да, не с такой прям четкой позиции, если самогонка. Но уланда шиншинлар o'rinsiz. Ну, mana qo'ya gil kishi turadi. Arena klubi yanında gil kishi turadi. Anda chunki bar strip klub, anda bar tungi klub, anda sira sotiladi tuni. Ну, agar da kishi ko'p tilaysan ekan, mana shunday o'rinlar ochirga kerak-da, turistga narsa kerak edi. Ну, не kerak как бы развлечение, shunday bir примитивное развлечение. Bor ongli turistlar. Ular masalan Shakshak muzeyi ularga ishlaydi. Ularda oz tugul, ularning klientlar ko'p. Mana shunday ma'noli rak proyektlar kirsin edi. Ham u prям totally massani aylantirmas edi. U kishilarni orttiradi. Ham albatta tabiiy ravishda Qoban ko'liga yasag'ash shunda kishi ortashadi. İki sıra var da keldi. Jade Fest qo'ysa datlarda deymi? Qo'ysa datlarda. Unik bizning ikki data saylaymiz. Adresini nomini ekan. Ikki data saylaymiz. Menzira kelganmi işte bunda. Bir saat söyledim. Ismi bir подписчик istemiş. Yo'q, hozir istaymiz. Yo'q, shayardan. Jade Fest'ning ikki datasi bor. Пока şol datalarını saylaymiz. Yolg'ishmasam 12'si boshlanib ketadi. Go'zal Yasinalida qarasam, пожалуйста, yozali. Mana ikisi arasında saylash. Dekabr o'rtalari. Dekabr o'rtalarına yaqinroq aya. Ham 4-5 kun bo'lacaq. Jade Fest hashtagi benim aşağı Radif Kashapov aşağı platform akam aşağı. Bu için kurmay qolmassiz meni. Yozilsa Tebrizga, Tebriz yozib borishaq, uni istashamiz. Endi
Jadid Fest'nin ismi koya barlığa kilgen demek. Аны Radif uylab topdi. Çünkü Jadidi... Аның гитаристы Мгм. kirgan edi bizga aytdi. Ayda biz garaj sale только tatarcha yasaymiz. Tatar bazar deb ataymiz anda или xatirlayman. Shunday ism taqdim etgan edi. Ham odatdagicha biz то есть bu ideya umuman принадлежит Timur degan gitaristni, Radifni, alekiga. Bas gitaristni. Просто mana shu aytdi-da. Ol yolg'ishmasam, mana bu o'rin kibik nimanidir bir antikafeda ishlaydi. Там циферблаттамы, ham u tipini anda garaj sale yolg'ishmasam uzatgan bo'lgan edi. U aytdi, вот bor bir kichkina formatda, может даже shunda. И biz shunday, да, слушай, bizga ошибка, типа kichkina formatda narsadir anda muzika. И biz накидывать eta boshladik ideya. И biz ikkimiz de Radif bilan, no men Radif ishini ayta olmayman-da, no men o'lim аңада shunday bilasizmi, radikalroq san'at, eksperimentlar. Ham biz o'ylaymiz, ayda mana ishlab qara, ayda mana nakidali, и что-то bu tatar bozordan вообще garaj sale'dan ketib bordi-da. Ham men aytdim, то есть men tag'in bir shunday missiya bor edi komandada. То есть men azrak provokator ish. Men aytdim, что-то bu kelishmaydi masalan. А может меня была ira, и стимулируй boshlaylar. И shunda Radifga aytdim, Radif, слушай, вот men ko'z oldidan ketirdim. Bu tatar ismdan уже mana bunda men aytdim o'tiraverdim. И butun yerda tatar party, tatar podkast, bilmayman, narsa tatar istalanda, narsa ishlasanda tatar so'zi istalada, bitta shu, короче, tatarcha. Men aytdim, ну что-то ну masalan kishi bora, uramda bizning hali tag'in maqsad bor edi, auditoriyani kengaytirgan. Вообще bizga yurmay turgan auditoriyani jalb etilgan. U vaqtda u aktual edi. Hozir masalan bunday auditoriya yuringlar, bu etukat spektakllarni, shu yoqda tatarcha ma'nolarida mutralar, shinkalar, mana shunday post teatr shin jamatalar. Ham biz ularga aytganda auditoriya turida hali 4 yil ilib ham men aytdim, men boraman, iyulim, men aytalar, bular tatar bozor. Men narsa ko'z oldidan keltirib, что Savat Fathidinov Shirley, yonda pishmoq sotalar, anda bu что-то такой зимний вариант или весенний вариант Сабантуи, но в помещении anda. И men o'ylayman, ну bu bit to'g'ri kelmay. Вообще и men odatda nechik o'zimda o'ylab chiqaraman birlarni, shunday assosiatsiyaviy rяд. Men aytdim, narsa ishlaymiz, biz yonma birlar yozamiz. Falansalan, и Radif aytdi, yonma bo'lgan jadid bo'lsin. Jadid fest. И men aytdim, блин, еще latincha yoziladi. Jadidchilik вообще latin yo'q, bu latin so'zi emas, bu arab so'zi. Yo'q, bizda barliqqa kelgan kitoblar orasida populyarlashtirilgan. Bu vaqtda latin grafikasi kirgan bo'lgan, nechikdir u логично, что latincha yozasin, jadid, yadid, narsa bu, короче, kishi bu думает, что за хрень, и борам. Надо разобраться. И biz shuni aning o'rnida u vaqtda DK21, hozir anda Tubatay kafesi bormi? Bu vaqtdan da shunday underground o'rin edi, DK21. Anda aldek o'yin avtomatlari turadi. Muzeyi. Sovet o'yin avtomatlari muzeyi. Вот shunday yasadik, o'rnida shunday, короче, bizning tatarlarga nelarga neizvestni. Endi shunaqta yangi auditoriya keldi bizga. Biz maqsadimizga erishdik, ism bilan ham jism bilan. Qiziq bo'ldi u ish. Qanday auditoriya hamon sizning charalarga beradi? Во-первых, men hozir ozgina отошел отдел, как говорится. Biz auditoriyani, наверное, auditoriyada bizni tarbiyaladi. И bizda o'zimizga auditoriyani tarbiyaladi. Bizning в чем история успеха наша? Что biz menga qadar ishlab qaramagan ishlarni ishladik. Ularni umishlaydik, ham uning auditoriyasini bildirdik. Ham men ketganda da masalan ko'p kishilar yozgan, da как будто men dunyoga ketam. Bitemini deb o'ylayman. Tabrik so'lgan, kabiyalar nima dagonku SMS jibaralar edi. Ну, на самом деле, rahmat ularga, просто shu yerdan men shunaqta uzr tragediya qilibdilar. Kishilar ham yozalar edi, tipo biz bit ishondik, siz aytgachgina, siz ishlagachgina biz ishondik, что tatar temasi ishlaydi. Shunga biz tatarcha ism qo'shdik. Men shunga bit storieslarimni tatarcha tushiram. Men ko'pdan kutilgan bir qiz bilan yozishga dedik, u aytdi, tabriz, короче, типа men bit senga ishonib, sening so'zga, sening ishingga ishonib,
татарча гына turmushimni olib boradi. Menga вообще shok bo'ldi bu. Shulay ta'sir etgan biz. Yo'q, но eng qizig'i, что u qizlar bizga beqot ta'sir etgan kishi. То есть biz o'ylaymiz, что u bizga ta'sir etgan, u o'ylaydi, что biz unga ta'sir etamiz. На самом деле, u shunday ne bo'lgan edi. Взаимотa'sir. Bek yaxshi определение. И men o'ylayman, что bu классно bo'ldi. Bu классно bo'ldi. Вообще прожнулись biz aybatgina. И hozir yangi ayber kerak. Men shulay sezam hozir. Может, birinchi taqdir aytamiz, kстати, mana publiично, что men o'ylayman, hozir biz nechikdir bronzovit eta boshladik ham. Уже sanchayish bronzovitlarga. Yo'q, yoshdan tugul. Bunisi ageism, kстати. Ageism. Yozib borasizmi? Nasionalizm, ageism и sexism. Bu studiyada bugun mo'ldan bo'ldi. Yo'q, shunaqa, mana bir ayberni yildan yil qabatlay boshladi. Masalan, ayberlarni qabatlay boshladi. Ham, no, shunaqa u avval har vaqtda yangilik kiritilgan. Biz shunaqa turishdik, yangilik kiritib bordi. Lekin hozir strukturasi bo'yicha nechikdir mana ostdan nimanidir azirlab bir harakat borligi kelarga tegish. U internet proyekt ili harakat bo'ladimi, ili shunday offline harakat bo'ladimi? Men bilmayman, но men o'ylayman, именно tatarlar anga azir hamani ishlay oladi. Mana kim anda tag'in до сих пор ishonaman sizga. Qara 9 kishi qoldi. 17 kishi edi, endi 9 kishi qoldi. O qo'rqinch tugul. Ana bittanansida. Men если честно, birdan bir ayber, men tegishchilim и qo'rqam, что, короче, men не успею рассказать все. Bizning вообще vaqt cheklanishi, siz meni qachon bitta men ketirgan tegish, просто men o'tiram по блату. Просто shayda bermaylar, men aytganman, men o'tolmag'im ketdi. Glandalar shoshildi. Men shunday informatsiya sharashi, siz yo'l etib o'tirasiz, nihoyat 6 soatdaymi? Men olib turing, просто pechenye men oshamay turgan bor, o'tiraman-da. Ayshka, yo'q, Ayolima Aynurni tegani, что типа стяни за чайку. Unda mana bitta shay. Yashilmi, qorami? По-братски olib kela, yashilni. Давай ikkovgina qolay. Sheshkina git. Короче, Leyla u shunday. Qorami yashil. Odam zakis bora. Yashil. Silab ulgurmayman deb qo'rqam dedim sen. Davom narsasilar, bu proyektlar turibdi. Проектlar turibdi, bilmayman, даже sizlarga. Давай на лидера. Может быть, выпустим пар и нәрсе турында сөйлесесіз, шын турында сөйлесесіз. Как-то шындай обыкновенно. Вот, может быть, кішілерде бардыр на лидер тема. Сұраулар ма? Мына сен айтасың, 13 кіші сразу. Лейла кеткеш. Осы кететтігіндерек. Нифига плюс бір сразу. Ашығып кеткен болса. Может быть, тігі қараушыларының нендейдер сұраулары бардыр, әгерді. Міне мұндан қарарға да. В принципе, Leyla керек мейді бізі. Güzelliğe yazan mesela. Güzelliğe datalarını yazdılar. 10-15 dekabr жадид фест. Татар қызығын кешке қонақ қызығая екен. Есіне қызықты. Кіші соған көрдің ме? Мен әлі ойлап тұрам, кім тұрмын? О чем говорить, какая тема видео? Біздің, онда кім көресің біздің? Сәлем, во-первых, привет. Біздің тема ең ұзын татар тілінде болған туры эфир. Поддерживаю, устарел. Yok, anda o kişi bir kup komentarий yazdı. Onu okuğa керек. Okurasın mı? Anladım. Cemaat, sizga müracaat etem. Sizni qiziqsindirgan tema bor ekan, spetsialistlardan. Masalan, men ijtimoiy bo'yicha spetsialist, Osu klubi bo'yicha, izmlar bo'yicha. Leyla, пожалуйста, срауларыңызны беріңіз. Просто мен ойладым, что біз слишком прокачиваем кішілерні шундай специализированный тема. Может, кімдер қызықсындырады шундай жеңіл темалар. Біз шешіп кино тұрды. Соңғы киноны қойсы киноны қорадыңыз? Слушай, киноға сұрамаңыз. Кинотеатрға еріне.
Minlik sayır Ben olacak. seyir No, men seriallar qarayım, chunki tigi televizor men söylegan edim. Sotib olgan. Bu yerni sotib olgan. Anda bor приложениялар tigi. Okkalar, nelar, ham men anda подпискада meni taqdim etdilar bir atna qarorga все, что я хочу, 1 so'mga. Oho, bu siz sotib olgan. Ayya, men sotildim. И qaray boshladim самый громкий голос. U da bor. Media korporatsiya borliqqa kelgan siyosati, sinizm anda вот yetakchisin oshalar endi shunday. Nashar kishi deb. Bu shunday. Şoldu. Güzel. Mine qara biz tam soru var bizde. Mesela kişi edebiyattan bir kere aktayken bilen yaptı. Şunu bizden bilmiyoruz. Mine var dişinin yanında hazır kişi. Oysa kitabını sizinle birinci de okuğa tiyişsin deyip eğitirin. Kadasında bu sayı yaxşırak bu. Bunda Kitap. shunday bo'lgan. Ha? Tushunganmi? Sünggen. Primo şey bitken bir saat bitken deyindi. Bitken bir saat. Bu просто o'tirgan. Oturgan даже. Ana tiqmadim. Yok, eline шығар. Oysa yaraymi men nega qo'yib desam. Ayda qo'y. Normalda bunda shulay. Ayda. Sen o'ylitir baka, o'ylitir xata birisi bizga javob beracak. Men Oltida kishi yo'qmi? Oltida bizim bu. Просто biz qozon qo'ydik, zapисываем bugun soat 9. Siz şöyle son раздраствовали kunni. Bir kechdim. Narsa kitob turunda o'qirga tegish. Ay, men kitobni aytirim, mana o'qirga tegishsin, mana shundan boshladi. Boshlarga. Edi badan qolay. Yoshlik bolaga Yo'q, aytasiz. yo'q, men. O yaşta Mana Kabulda kishi yashay, u tatar tili kurslarini bitirgan. Үйренген, татар тілін біле, оқи ала. Татарша kitobimi qaysisi meni o'xshagan edi. Bu narsalar yengilroq kerak endi kishilarning, в смысле shunday tili Muhammad Mahdiyev. Ana tili bilmayman 41-chi. Birinchi bo'lar. Ayy. Bu shunday tili yengil bit. Moy ko'p mening yoqdash. Yoqdashlik kishi bitta tarbiyadan. Shundan сразу Влад, narsa. братство. Варианты. Ну, mana ma'nali shunday hikoyalar hamda qiziq. Ну, ismlarini so'ramoq istadim. Amirxon, Fatih Amirxon. То есть вообще Amirxonlar мощный bizda. Amirxon yeni tili, или Fatih Amirxon мощный. Ham ввиду последних событий Фаузия Байрамова kengash etar edim. U men вообще optiradim, что nimanidir tovush chiqqaning asarlari bo'yicha, chunki одно дело kishi ijtimoiy ishda или siyosatda, ikkinchi kishi romanist bo'larak, anda yozuvchi bo'larak. Yozuvchi bo'larak uning вообще aybat asarlari shinlab bilan. Men bek yaratib, qirg'izcha bomba qachondir baribir aning bo'yicha film tushirishadilar. İmam Kamil, chunki bek yaxshi ssenariy qilib yozilganda shu men aytar edim. Sirgunga jibarilar mulla oilasin, shunday drama bo'lar edi, anda ularning borganda Brunotdagi bolasi o'lganda ular qochib kirib qayt. O'sha shunday hasratli aybir bek yaxshi yozilgan. Мен Фаузия Байрамовны сөйлегенде, аның китапларын оқымайлар, оқытмас қатылөлер, мәселен Типа пропаганда бар аның исеміне, типа аның позициясы. Макаревичтің бір жылында қойға ярамай, бір қойға шақырмай башладылар. Біздің онша үйренілген Ресейде де бар, татарлардан түгел. Ол бит Советлар Союзынан келген. Ага, точно. Сабок. Bu sabok. Bu егизм sabok. Коммунизм bu şu. Kitapları bulun eserin tavuk bula internetten nakşı sırayla. Kazanıklarım. Кстати, вот меня она оқымаған едім. Запрещать etikaj, ну, в смысле не то, что ул әсәрне запретили, то есть мешалка бар. Эффект Барбара Стрейзен. Ул кім әлі? Типа оқымағыз аны дегеш, диктант. Мен мәсәл оқып шықтым. Һәм күп кеше алай эшләде. Нидә
Google bilan Яндекста Fawziya Bayramova deb izlovchi kishilar Ortma, ortqa. aniq ortqa. Mana shunday Bir necha ming bo'lgan. Hali qon izlamaganlar. bilmayin dedi. Qiz bo'lib ketgan shunda. Ya запретный плод сладок degan kabi endi shu bo'lib chiqadi. Шулай болып шығады. Бірақ запрещать да. Yemedim Tatar edebiyatı. Tatar tilini şey kimse başlamıştı kişilik gibi değil mi? Tatar halkın hiçbir bar uyanıp gitti. Ümitin şaşırdı. Ben uyanmadım daha önce. Ben babam da yok. Mektepte de buğanım yok. O kadar mı? Katılmıyorlar ya bar buraya. Çünkü beni uzadı yok. Gitti. Anson Шулай шундай эффект бар. Мен юмор өлкәсендә вот Ләбиб Леронны Bizning yaratgan tema boshlandi. bilmeyeyim. Pasport mı limon? Ben bileyim bana bundan. 50 bilan Aysigul silab o'tirdi. Лимон Лерон. Bu kişi hiç bileyim de param öldürmüyor. В смысле, а сен не удивил, что мен білем аны? Тәхәллүсі. Uni kishi bilan. Yok, beni kişi tanımda diyen sayın. Lironova, biz hani Lironova. Кстати, Лейла мені yazdı. Tebriz. Zeytin benim. Списокта қараған емейді. Tebriz diyeyim yani. Yaratmış şu hata yazar yaratmış isimlerinden şöyle gitken. Yok, normal isim bilemey. Köpüde Fred edi. Fred in yaratkan işte yaratkan söz o kişinin ismiydi. O'z ismi. Postlarına, Qo'yim topdilar uni ismini yani. Bizning, kстати, yoqda ол нормально. Анда bir necha tabriz bor. Yaqinlarında. Sizning tanish tabriklar bormi? Mening bobay aytgan давайте tabriz. Mening o'g'limning ismi Rizaidin. Rizayın da Rizayın. Normal isim. Anladım. Тоже boshqa kishi. Nechikdir shahar, Tbilisi shahari bilan baylimi? Да, шул yoqdan kelgan edi u. Biznikilar просто savdo etgan u yoqlarga. Shunga ko'ra farsi so'zlarida bizda hayron deydi. İyi. Hayron. Leyla ismi mesela Fors'dan kelgan. Aysigul Türkdan kelgan deydi. Aslında Türk'ten kim Tatar? Yo'q, sening isming. O'z ismini Tatar ismi deydi u. Ana Tatar. Ayy. Tahtiyada Tatar. Ayy. Meniki Leyla o Fors tilini. Bu Aysulu u Tatarniki edi. Ayy. Normal. Sen ayıdını Seydaş birdesin. Uning familiyasi Seydaşova, ayy Seydaşova. edi. Meniki yarim. Ikki muzikant. Bir istoriya biz nechikdir oila bilan Altayga bordik. Hammada sayohat etib mashinada endi. И to'xtalib tunni qo'ya borga bilmay. Уже o'rinlar qolmadi. И biz yurtida переночевали. И в общем ertan turam deb qarayim qizlar turgan, короче, hayat endi. Как раз более-менее yuraylik уже vaqtda. Rizaidin turdi endi. Men davay yana yo'qotib qoldik, chunki men o'zim nechik uyanganmandir. В общем, u Altayskiy Mars deb ataladi, Ziltovlar. Biz Mongoliya neylarini, dalalarini taba boraylik. В общем, ertan turdik-da, chiqamiz, endi bir kishi kelib, kim bu o'rinni qarab turadi. Shu bir necha yurtini kishilarga sdavat etgan. Chunki yolqinlarni kishi keladi-da, qayerdadir sayohat etadi, ham ulayda. Ну, здравствуйте, masalan, men qarang, ruschaqiyan emas, yashagan men aytaman, siz qaysi millat kishisi? Ulayda men Телегид, сескам мен айтам, мен татар, но ул qaraydi, типа, в общем, ул айтам, mendan negadir ul aytdi tatar deganga, men kirt shaharda asob bo'lmaydi. Men kirt amanda asobi chiqdim shaharga. Bizning ovullar orasida yiroqda. 300-400 kilometr. Представляешь, ovullar orasi 200 kilometr. Bir gitsen шығайын, görasın da Olar үшін ол шүп. Olar үшін 200 kilometr sizda Да. Ну, shu bo'lsa da alар baribir не настолько oralashadi из-за этого. И в общем, men aytam, в принципе, men o'ylayman, men aytam, men telingitcha bilaman deb aytadi. U aytadi, nechik shulay. Но men aytam, masalan, luna oymi? U aytadi, oy. Лошадь от, собака et, короче. И bir necha shunday qisqa so'zlarni qabatlab ketdim, chunki u ilk betida turkiy til bo'lgan. Qisqa so'zlar tatar tilida. U butun turkiy xalqlarda butinisida bir turli. Ani. Yakutlarni вообще anglab bo'lmaydi. Nima masalan tili. Lekin ularning butun mana bu qisqa so'zlari bizniki kabi. Kстати, anilar ayrilgan ekan. Ham u shoqatda mening aytam, ali Qozonda ko'ri 1,5 million kishi bor, kim telingitcha anglaydi вообще. Deymi? Onun вообще сознание поменялось. Он меня qarab turadi, nechik shulay tipi. Men mana shulay tipi bizning tillar o'xshash. Ora o'ylab qarag'izmi deydi, zo'r.
В общем, Yok, o şokatın ismini bilsin sen. Hindistan'da yaşatan kişi. Şulay bili. Eli biliyorum şeysin Xitayda da yaşar. Yine Hindistan'da şeyinde alardan Hint dilini öğrenmeye başladım. Hint'te tugul ne dilini okusam, Punjab rayonunda yaşayan mı? Punjab dilini öğrenmeye başladım. Hem anda sabun sözü var. Dünya sözü var. Dünya, anasın şeref, anasın dağın. bu gariplerden kirgan sözler hem Farsıda. Sanskrit'ten kelgen, şöyle dolaşıp gitken sözler. Şu an Kore İng elek Sanskrit. şunda bolğan o sözler. Şunda Şuna bolğan. gitken, şuna gitken deyin. Ondan индоевропейский вообще. Diller gitkenler. Şu an bizim ne okutuşumuz, onlardadır ya biz Atlantida'dan çıkan dilini tutarlar. Siz gülmüyor şu an. Hem bütün halı Tatarlardan. Min küldüm mü? Yok, Bizim karşı bunlar kulüyor, minne engel. Mesela şu öğrettiler, Atlantida botkan deyin değil mi? Bir yortu kalıp gitken Avrupa'ya, bir yortu kalıp gitken Amerika taraflarına indi, kontinentlarına. Hem şu an kadar miniten bir Leyla Harap sözü, Farsı sözü de var, Farsı'da da var o. Şu sporlaşmak için yarattım. Можно мен добавлю. Фарси ол индоевропейский, а biz алтайский. Оларның вообще параллельное развитие было. Yok, da bizim isimli Leyla isimli entiler var. Ну вот, и получается вообще мимо. Вот, Atlantida botkandan sonra Amerika'da İndiyetler yaşıyor şimdi. Alar o kızıl tende, minde kızıl tende dibinde şöyle referat özdürganlar yine. Emin Maya yeterinden Tatar tilinde yaşayan sözlerine bir yüzünü toptum. Ayı o kısaçı var, anda tema. Kim DNK sın tekşirgen kişiler var. Kayberlerinde Amerika kontinentinde yaşayıp turgan gruppalar neylerde mine, markerler. Alarda da işte Tatarlarda bu bir kızıl tema. Hem Atlantida degenden bu hiç şüphesiz indi uydurma ya ki mif anlarındadır. То есть anda bir kup metaforalar sen anlarsındır indi. Atlantida'nın öyle gindi. Hem bana bağışlap var kitap Nurihan Fattah'ın Aklan degen romanı. O tamamlanmagan roman. Mine Aynur Сенбек яратасың Игра престолов. Ол татарша Игра престолов. Синаны оқисың, мында развивается, казалось бы, независимый бірнеше сценарий. Ол шундай нендейдір фантастиктігі. Атлантида турында Аклан, Атлантида турында. То есть Атлантидада кімдір тәхет үшін суғыша, кімдір нәрседір анда не, жер соқалы, әрбірсінің өз конфликті. Һәм мен ойлаймын, оланы шулай ойлаған, что романда bu dünyalar қашандар кесішіп, бір-бірсі білән бәйләніп, нендейдір шундай не булырға тиеш болған. Соғыш. Әйе, добра и зла. Һәм ул тәмамланмаған, ләкин тәмамланмаған вариантта да бик қызық әсәр. Нурихан Фаттах, Аклан романы. Минем үйде бар, мен тіләсәгіз, мен Айнұр. Рукопись? Yok, ол шыққан, тәмамланмаған келер. Ладно. Аның истәлігіне. Просто не успел. Рукопись, мен ойлаймын, рукопись аның оларында, анықларында. Алар менің гимназияда оқыдылар. Ғанимжан Ибраһим исеміндегі. Bizim Kurşu gimnaziya bir öğretmen işin Şamil Osmanova Vasxot. Ну, параллель деп аталайын. İyi birge okudık. Bir vakitte. Иә. Yaşlı kızı birlikte yaşlı. Мен яшілі. Она yazılar, что Лейля Гарип sözü. Әлігіне жауап берді. Что сіз зациклись, ё-моё, бля, нормальная тема или срок, берегіз лучше. Мындай тема, тегенде тема. Барына сұрау, Дамир Ғаббасов сұрау береді. Табелес, в какой сфере ты бы хотел реализоваться? Танцы. Это кән. Мен бұлар Если только Айнур менің пар болса. Запросто. Потому что Тотырға приятно ана. Һәм білмеймін, дұрысын айтканда мен башқалар міне яшилар тұрмышларын. Мен шулай 3 тапқыр прожил как будто жизнь. Мен шундай насыщенный тұрмыш болды. Шуңа күрә мен хәзер бик расслабленный. Нәрсә миңа қызық? Миңа қызық контент ясау, медиа қызық. Ничек медиа эшли. Һәм миңа тагын сәнгать қызық. Мен бик күп беләм яшь рәссамнарны кем әле эскизлар ясый. Мин уже аңа подписан.
Һәм мен сизәм, что аларда зур потенциал бар, һәм алар ниндидер татар темаларына ясыйлар, или мин алар белән аралашып китәм, танышып китәм, һәм татар дөньясы алар үзе өчен аларны ачканчы, мин уже дус Инде булам алар белән, алардан или берәр беләсең. проект ясатып өлгерәм. Һәм миңа кызык булыр иде Belki сәнгать. sınırlarını üstüresindir de. Яңа исемнәр ачу. Юк, үстерәм дип әйтмәс идем, то есть просто мин в теме, алар белән аралашам, кирәк чакта гел ярдәм итәм, и миңа кызык булыр иде менә. Продюсерлык. Ну, мин әйтәм бит, татарга нәрсә җитми. Мин просто татар ясының бер кырмыскасы кебек. Кемдер анда җиләк ташымый икән, мин җиләк ташыйм кебек. Да, кемдер су ташымый икән, мин су ташыйм кебек. И анда кырмыска анасы янына керүче юк икән, мин керәм. Мин шулай аны күзаллыйм кебек. Мин просто миллионнардан бер күзәнәгә һәм нәрсә җитми татарга, мин аны эшләп карар идем. Хәзерге вакытта чынлап та продюсерлар җитми, медиа өлкәсендә һәм сәнгать өлкәсендә. Һәм мин үземне шунда сынап карар идем судабыз. Менә cevabı sizge şu andır diye ümitim. Damir. Ошамаса да жауап шул. Снизирамся, что ли, и коротко кидать? Kim bilir? Продюсер? А А продюсер. вы точно продюсер? Yok Mehmet. Bu da Кешенең үз ихтыярыннан тора. Bu da стереотипларның берсе. Тәбрис, мы с тобой очень похожи, Безган Дамир Габбасов. Дамир бу Уфа егете бит инде. Да, Дамир, ул безнең чувак. Сәлам. Вообще дөньяда шундый кешеләр күп, кызыклы кешеләр, алар бертекләп менә каядыр чәчелгән, как Млечный Путь. И аларның чынлап та менә мин белмим нинди формада моны бүлешергә кирәк, чөнки мин бик күп кешеләрне белдем. Алтын бәясендә һәрберсе алар. Һәрберсенә мин бик позитивно алардан һәрберсенә нәрсәдер алдым, һәм алар үз өлкәсендә нәрсәдер эшләп яталар. Дөнья аларны вообще белми. Яки ос белә. Менә продюсерлар җитми, үз-үзенә ничек кешегә күрсәтер өчен. Мин бит инде алып барам апам белән ДК дигән тапшыруны. Biz nasıl kurar böyle TNV'da Şinbir gününe 11'de 15'te. Şokurabız yaş medeniyette şidran yigit kızlarına, değil mi? Ya da öteler. В смысле, bu siz тоже с Казанкайдан? Yok, Производный что? Yok, ДК тапшыруы. Лейләнең төп эше Казанкайны төрле площадкаларда. Башкача күрсәтә. В смысле, siz ике кыз, яшь ijodchilardan intervyu olasiz. Типа kimsiz? So'raysiz da? Falan turunda. Интернет бар инде ул. O просто bizni alıb barış aldılar tentülgünə. Bu da Siz yanına alıp barışlar. Yanına alıp barışlar. Bizden şokurabız da İlmir Nizamov da aytdı, ana kursda şöyle deyip bara. Özümüzdə күрсәтә алмыйбыз. Эшли алмыйбыз. Контент кирәк, фотога төшерә кирәк вакытында. Онытыла бит ул. Нәтиҗәдә сөйләп барырга кирәк, постлар язырга кирәк икән. Аны эшләмәсәң, синнән калыр кеше эшләмәячәк. Менә, шуны белеп бетмиләр. Бер художник Егетләр эшлибез тиздә. Все будет нормально. Мин аларга кеше дип әйтәм. Тагын дажать надо. Тагын эшләгез, тагын итегез. Вообще, мин әйтер идем, менә Илмир казалось бы шундый творческий һәм бикний кеше. Как будто бүтән проектларда катнаша. На самом деле ул әйтә, мин ялкау. И чынлап та менә карый торгач, мин аңладым, что бу иҗади кешеләр. Юк, Илмир турында түгел. Вообще классный пацан. И иҗади кешеләр безне ялкау. Бер альбом чыгаралар да, утыралар, короче. Блин, что-то тыңлаучы юк, ни юк. Мин аңа әйтәм, бляхмуха, син әле Татарстаннан төгел Лаишка да барып килмәдең, ниме? Ну пройди син районнар буенча. Ну съезди, ал газелькин шараш просто һәрбер тишектә. Просто мин аптырыйм, мин берәр талант булса, менә мондый хотя бы, ниме? Белмим, рифмага сүзне салырганда, берәр уян коралында мин бүтән җирдә уйнар идем. Менә монда килеп утырыр идем анда. Губной гармошкада уйнар идем бер тутас. Ну ёма, әгәр дә син талантың бар икән инде, ну бүтән җирдә, ну эшлә миллион тапкыр. Аларның дөньяга карашлары бүтәнләй башка. Мин уйлыйм, башка түгел. Мин вообще ышанмыйм, что бар шундый нидер ментальность, тегесе үзгәрмәй торган. Просто алар ягъни ялкаулар. Талант бар, синдә талант бәлки табылмагандыр. Бәлки синдә. Син билбейсең.
To'xta, men Tamam. to'xtab сөйләшәм. To'xta, men to'xtab Asıl сөйләшәм сәхнәсендә син бит. Yok, men вообще biyim смешной edi. Смешной edi. Bu сәләт Но bu түгелме? da Hozirgi vaqtda mana Nurbekning biyuvi. asıl anlatır zanarsan. Endi qo'l kishib Nurbekning biyuvini anglab bitirmaydi. Sening biyuvingda balki sen o'zing de anglab bitirmaysandir. Возможно. Men o'ylayman bu aksionizm deb ataladi. То есть men biyim и kim narsa ko'ra, u shu bo'la современное искусство и более того, mening biyum mening turimda tugul, ana qoran kishi turimda ko'proq сөйлейdi. Чем обо мне. Можно, в принципе, шулай deb aytib. Buni to'g'ri. Karifning spektaklidan kishi ishib ketdi, men ishib ketdim. Endi Qaysi? Karif spektakl tugul, u improvizatsiya edi, 18+. Xatirlaysizmi, sen bo'lgan yanında. Men ishib ketdim. Chiqmadi. Sen qoldim, yo'qtiradim. Bu qoldi, men ketdim, bu qoldi. Narida ketmadi. Yetkirmaysiz. Bu bit yo'naliq. Sizning boshingizga yetmaydi deb namyok o'sab, shunday endi. Ezakni tubansit pilamini men bitib ketgan kishi endi. To'xta, men bir narsa anlamadim seni kerak so'zdan. Sen chiqib ketdin, ham shunday chiqib ketgan, yeksa bir narsa anlamagan kishilar turida kim tubansitdi kimni? Kritika yozgan kishilarga yozdilar. Siz anglamaysiz, g'ina shunga ko'ra kritika yozasiz deb yozdilar. Ayi. Men anlamadim bu ishni. Men yozmadim, men yandı kishi to'g'ri. Mesela men sen ishonmay ekanman, men ishonmayman. Men uni borib turishganlar, ularning ishi bor. Ular to'xtash ishlarga O'sha turishganlar. Koreya teatrida qalb proyekti qissalarida o'shanday nashumevshi proyekt edi, u performans ko'rsatdilar, because aytib. Hammadan chaqirilgan kishilarda bo'ldi masalan kim bu performans bo'lmadi, bu improvizatsiya. Improvizatsiya bo'ldi. Improvizatsiya. Ham improvizatsiyaning o'z qoidalari bor. То есть, masalan, men nechta ishlayman. Men Nurbakana kelib, men aytaman, что сейчас будет происходить. Была импровизация. Men aytaman, что-то надо считывать будут. Ular aytadi, в принципе, masalan, meni ular hozir определяет kimning roli ключевой. Kimdir aytadi, начинает keladimi, mening kibir, sizning oraga kiradi. Sen ilk qo'shilmaysan. Nega sen anglamading deysiz? Значит, sen anglaysan. Yo'q, men angladim. Menga ishonmagan momentlarda bo'ldi ekan. Men Да, это нормально. Вообще импровизация сильно шарашин я сам как бы, да, былай индуслар шығырыйды, кәбісті аши, понимаешь, и все бы тебе понравилось. Былай, ну, в общем, аңлайсыз, да, шундай, ол бірнеше шундай элементін мен айтты да, мен айттым, ну, все, ладно, аңлашылды, как бы, и мен заранее еще оқыдым, қоям барлыққа келген ол нәрсе, ол Википедиядан башладым, мен статьялар таптым, әзірленіп кеттім, и мен, конечно, ақырға қадар қалдым, чөнки меңа бұл қызық, мен үйрендім аны, Нұрбактан білдім, аны еще менің танышлар ясы, меңа қызық нәрсе білен біті. Менің чуйкандай бірге, как ушындай скандальный рад, экспериментальный рад, и меня такой возбуждает. Вообще, сен қарайсың и думаешь, какого хрена, нәрсе бұл? Мен зауыдыра алмаймын. Ну, аңлайсың ма, сенің мұнда нендейдір процесс бар, қойшан сені бүтінісі аңлашыла. Как бы, ну, мұнда уже сенің, менің, например, мені возбуждать етмей. Бұл уже менің үшін сәнғат түгіл. Как бы... Yok, sen katı спорный bir. Ana bir zahmet spor başarılı. Menden sen şamağansın, üzüm bilesin dediğinden. İki momente buldu. Ne aşamağın? Bir şey günü. İkinciden, Karif'nin kartinası yanında boğalar basıp, bir videoda çözdüler indi. Onlar gerekmeyen jestler küsetip, kalana başladı. başladı. Qara, mene de aşamadı olaydır. No, men spektaklda gil azir teatrga, post teatr, yana teatrga borganda gil azir shunday ayberlar, meni приятный bo'lmagan ayberlar qararga men azir bo'lib boraman. U nechik serial qaraysan, qo'ya bilasan, что onda, понимаешь, onda bilmayman, tirnoqlardan yasalgan ne bilan onda pichoq bilan sening menga og'izga tig'alar, shulay o'tiralar onda. Bor bit shunday hozir splash и рядом eng populyar seriallarda ellenende извращениялар bilan o'tiruvlar. Шулай бит? Анда Игра престолов, анда кровавая свадьба. Балаға озған хатынны менә былай ішіне қадый, әйлендірә менә былай, и сен отырасың. Ну, сен бит аны қарамайсың анда, ну, мәсәлән, Айнұр бәлки шулай деп қарайды. Вот менә бұл кадр.
mana Ничек болуп түшүрүп. мұңланып отырмы бит кіші. Картошки фри не хватает, чтобы макать, Айы. Анда. Yok bey. Sen тоже ужасы, но sen Yok, qaraysan. ben seni çok gittim. Мен мында отырып қалсам, демек мен тәнім білен бұл мәсхәрәгә Типа, за қоям. Аңлайсың ба? Дұрыс екен Не демек. бұл масқара? Ну, Сен шулай қабыл еттің. мен қабыл еттім де. ну просто хулиганство, может быть. Может, қылану, нормально. Ну, қылану можно же воспринять. Лейла не может. Yok, мен еш жақта андан да қожырақ ебірештеген кіші. Мен сәхнеге шығып сөгіну де болды, енді барса болды. Ол жастар да болды. Мен сәхнеге шығып аны іштеуіні құпларға әзірту edeyim. Заносствуешь, короче. Ну, собственно. Мен түрлі сөз айтырмын. Міне, шоң кіре мен шығып... Сексизм, коммунизм, эйджизм, снобизм. Мені қарады. Міне, мен шын айтасым келе, менің пікірім сойларға ма, сойламасқа ма қаларға. Yok, ешексіз сен все нормально, біз уважаем твой выбор, все нормально. Әйбәт болған. Ул импровизацияға ғомумән керек иде кішілер кім иртәрек кішіп келді. Чөнки анда бит шундай тоже техника башланды. Кайчан соңгы кеше нәрсәнедер кабатлый туктамыйча. И пока соңгы Соқушылмай? кеше китмей, ул туктамый. То есть бу бик зур вызов. Тамашашылар арасынан. Пока соңгы тамашачы китмей. Ул туктамый. Бу зур вызов. Вообще, ну, алар, видимо, в себя поверили и решили, давай, короче. Шулай эшләделәр. Әйе, һәм анда бер кеше генә калды. Кемдер бер программист монда туда-сюда. Ул ниләрне китмәгән до последнего, даже урындыкларны җыеп бетергән. Ничектер кушылган и шулай гына беткән. Так что мин уйлыйм, син даже бу импровизацияга ярдәм иткәнсең китү белән. Беріп кетірек планшет. То есть син была участником импровизации фактически. Әйе, мен бір мезгілде шығып шығасы келген сахнеге. Бір мезгілде мен қашып, мен де шығыр. Ана шығыр қойды, шығыр қойды. Мен шығыр қойды. Шына. Мен бит тоқташынан стопқа мен шақырма аштым деп келедім деп жүрсіз. Әлі де өп келедім. Ну, мен шақыру белән шөгыльләнмәдем, поэтому миңа плевать. Не туда претензии. Мен хәзер полномочия сложил, знаешь, миңа претензия. Ясно, татворым. Шул елда мені шақырмады. Yok, мен қадірлеймін кімді шақырмады. Yok, анда жазыларға керегі. Өзіңе yazılарға Әйе, мен бит шақырғаны көте. Bu şimdi izınlarga Әрекет келеген, біз шақырмаған. Рәдиф ук келеген? Ну, yok енді шучу. Yazған күн фигняды. Біздің үшін фигняды. Рәдиф фигня десе, значит, как минимум ул аны караган. Как бы это уже круто. Вот. Ярат эзек кенә. Рәдиф синең турында 1 сәгать как минимум сөйләште. Біз Рәдиф һәрбер тапшыруда искә алабыз. 2 сәгать сөйләшергә. Біз Рәдифне һәр тапшыруда хөрмәттә тапшыруда, аның исеме чыга. Вообще алып барып итеп аласың тоже. Ну, то есть шақырырсың. Ярат. Правда, без акча төлейбез, сез беләсез. Рәдифкә акча тисезме? В смысле, конечно. Специалист должен получать за это деньги. Yok, biz akşam biz ideya için То есть акча төлей алмайсыз. Вы можете достать. Мин заебал. Аңлайсыз да, қызлар, қазір аңлатам. То есть аңлайсыз да, чем міне продюсер болмаған кіші отличается от продюсера. Продюсер керек, һәрбір проектқа да. Біздің продюсер айрылды. Осужили. Какого хрена? Может, Qozon qaynaydi anda. Alsa, в общем, сен o'yla. Agarda ne bo'lsa, то есть ақша zo'r bo'lmasa-da, но u to'lana. И давай лучше сен будешь На вашем фоне sizning Шәүләдә юк инде, рәхмәт. Мин Ләйлә белән калам. Ладно, мында әзрәк шымарыгыз да шуннан уже. Ярыкшы предложение белән, собственно, шоу. Biz sana bir sürü rahmet. Biz ekranın esinle tamamlaşabız. Çünkü bizim bir rubikimiz var. Onun da işleri gerek bizge. Все, yaxshi qizlar, sizga olmuşlar. Rahmat chaqirgan uchun.
Келген үшін рахмет. Давай сен стереотиплардан арын, сен өзің. Мен телефон қабызырға керек, батарейка Әйдә, қобыз отыр пока. Біз мында енді 8 сағат, уже 9 сағат бола екен. Сен бізге ярдәм еттің тәріз. Сағат ярым, минимум. Siz почти сөйләшмәдегез, во-первых. Ял итеп алды, ял итеп алды. Уйланырға уйлар да килде башка. Стереотиплардан арынырга дигән. Так. Хафиз заливается ужасным смехом. И на больше меня не хватает. Ей бы что-нибудь придумать. А то я что-то не... Ну, жәмәғат минем күлүдән башка бер нәрсәгә дә тәҗрибәм дә җитми, сәләтем дә юк. Фикерләү дә шулай. Başımda yoram, ayağımda kişilerge akşa tileyim. Uylap kararsa. Bu şundan da kişi eğitirge yarata indir gençler. Mağın indirsin böyle. Bu yakışan mümkün. Sen. Aha, baran dikişler. Kengеш belirli yaratadırlar. Ondan sonra neyse teşekkürler. Kimdir yaratmasından mümkün kişinin kulübünün. Kimdir bizim fanatlar var. Olsunun kulübün. Ну, agar da siz yaratmaysiz, qaramag'iz, zinhar qaramag'iz. Kimdir yazayında kızlarına oluştururuz, ikinci kızlar alıp barsınlar. Matur. Tabağız kızlarına başta. Biz bu tapşırını uylap tapqan, bu tariflerini uylap tapqan şuna kire biz alıp barışlar da. O'zingiz olib borasiz. 2, 3, 4, 5 tariflar bo'lsin. Bir kimda qarshi tugil. Men kim böyle? Aşağı mı? Hozir qabuna. Mana shulay, nechikta bo'lsa kommentariyalarınız uchun rahmat. Lekin senin kulübün soydurdu. В лучшем смысле, в хорошем смысле. Çünkü oldan etip üretiyor. Men kulübüm bu bulaşak da bulaşak. İnşallah. Tak. Яңалыкларга пишебез темадан. Bir 15 Bu яңалык Bulat aşağına çıkıp Tülenmegen. Bizning doimiy qarovchimiz bor, tomoshachiimiz bor. Noil manda. Iyi. Noil söyle. Bütün sizning kommentariyalarga javob berib o'tiruvchi Noil. Ham bizning kelasi yangilik Sizrin shaharidan Sizrin shaharida Rossiya geroyi Damir Yusupov kelgan. Anam bilen fotosunu jiberdik kişen ayırmıyor. Şunu künleştim, kızıktım. Sen de onun bilen tanışması kelgan. Men zaten foto çürüyüm. Şunu mülayim bulup diyorlar bana. Değil mi? Damir. O eli anda dua okup da gitken idi. O neçədir yıl Sizrində yaşab olğan kişi iken. Yarı bu şimdi ne buldu? Haber buldu. Mana bunday xabarlarni men yaratam. Rizan ülkəsində bizə getir. Rizan ülkəsi. Komesker yanında bir yakın. Ayı. Onda Qasim şəhəri var. Ayı. Qasimовское ханство ham anda məşid var. Big burunğu məşid ham qaybir galimlər aytır. Şul məşid territoriyasında Sümbikə көмілген. Mana şu şəhərdə Qasim xanı Uraz Muhammed'ə istəlik taşı açılған. Bu bir kızıklı. Көз алған кетіре аласыңмы? Bu bizning xanlarga Qozon ішində də heykəllər yox. Rizan өлкәсендә qoyğanlar. Менә бит. Аны беләсең кемнең идеясы бу? Кем? Nail бит ул. Nail сибнҗи. Казакларныкы. Ничего тут что сон безне? Казакстанның Россиядагы элчисе Иманғали Тусмөхәмбәтов әлеге проектның идея авторлыгы. Менә шулай. Рәхмәт сезгә. Әйе, рәхмәт. Мин гел әйтеп киләм, казаклар менә дигән кешеләр. Бик алдынгы халык. Так. Һәм битте. Биттеме яңгыр? Битте. Ярар. Дусларым, дип сезнең кызыклы сорауларыгыз булса, әйтегез, безгә сөйләшергә темада версияз була. Сәбез кертеп тәшәк без хәлебездә кулинарияга, рецептлаштерге. Анста булган мөмкин. Әсәм блицка күчтәгеме? Асу телевизормы, YouTube'мы? YouTube мен телевизорсыз инде 2013 елдан бирле яшим. Кайсы елда?
Һәм ул миңа бер дә кирәк түгел. Мин ютубны карыйм һәм элек мин ютубта телевизорда чыккан тапшыруларны карый идем. Хәзер ул алай түгел. Мин хәзер ютубта телевизорда чыккан тапшыруларны ул КВН что где когда. Что где когда карыйсың? Ул минем иң яраткан тапшыруым һәм иң зур хыялларымның берсе. Что где когда-ның өстәлендә минем сорау чыксын дигән. Мин Үзеңнең уйныйсың килмиме соң син? юк, уйныйсым килми. Әйтәм бит минем көлүдән башка бер нисәләтем юк, фикерләрем юк. Мин ярты елга бер 2-3 сорау җибәрәм анда. Инде 2-3 ел дәвамында. Ләкин җавап юк. Сорау. Алардан җавап. Алардан. Син сорау бирсен менә, бер сорауны безгә. Менә берсен безгә җибәр. Ой, мин соңгы җибәргән сорауларым ул табышмаклар иде. Хәзер бәлки монда да табырмын. Төрле халыкларның сораулар табышмаклары иде минем. Һәм нинди халыкның дип уйлыйсың? Якутны кайда әйттең? Юк, сакланмаган. Ярар. Син хәтерләмисең. Юк, кая. Тукта, бәлки менә монда. Якут контрагент. Ага. Менә монда. Бик аңлап бетермин. Синең ул мәхәббәтеңне тапшыруга. Нәрсәсе кызык инде? Утыра 6 кеше. Мин алар белән җавап эзләргә тырышам. Һәм стремящийся. Һәм соңгы елларда анда булган сораулар ничектер җиңелрәкме яки мин күбрәк китап укыганмы? Мин даже мин дә аларга җавап таба алмыйм. Әмма элек караганнар анда Друз уйнаганнар, Федор Белякин уйнаган уеннар анда гомумән ничектер башка килмәгән. Алар ничектер логик уйлап чыгаралар. Анда бит нинди сораулар бирелә? Анда төгәл белемнәр кирәк түгел анда җавап табыр өчен. Мәсәлән, анда Бромның валентностен сорамыйлар. Анда ниндидер үзең логика белән ниндидер булган белемнәргә таянып, ниндидер яңа фикер чыгарасың, яңа белем. Мин анда караганда бер сорауны белдем, бер җавапны әйтте инде. Нигә Нобель премиясын математикларга бирмиләр дигән. Чыннан да, ни өчен? Син уйлап, менә хәзер начинаем. От шикер дидем анда. Менә сез беләсезме, кем белсәгез, сез дә җавап бирә аласыз бу сорауга. Нигә Нобель премиясын математикларга бирмиләр? Менә. Шәп сорау бу. Хәзер сезнең сорауны бирәсез, Марсель кайгырмагыз. Сез минем сорауга җавап уйлатыргыз. Хәмин сорыйм, кыстыбый яисә эчпишмак? Кыстыбый. Һичшиксез кыстыбый. Ягъни пешерергә дә яратам, ашарга да яратам, ләкин бәрәңгесен генә. Бәрәңге буламы? Ансы сен бәрәңге буламы ошенсен кайса? Ансы кыстыбый шәп тормасын алайтын буша. Аны бит юк. Аны бит камырын айырым ясыйсың, җәясың, анда эченә тыга. Аны бит айырым иҗат. Аңлашылды. Авыл яисә шәһәр? Шәһәр. Мин шәһәрне яратам, мин шәһәр кызы. Авылга берничә айга гына кайткан кызы һәм авылда мин гел кунак кыз идем. Юк, без эшләгән идек. Нидә нәрсәле? Бузау ишерәдерик мәсәлән. Бузау чөнки аръякта, аны ишерергә кирәк. Андырда эшлидерик бакчада. Кунак кызының рәхәте нәрсәдә? Нәрсәдә? Кунак кызы авылга кайтса, авылдагы егетләргә авыл кызлары бердә кирәк түгел. Аңлашылды. Бер авыл егетен демәгеп төште. Шалтыратумы яисә сообщение? Сообщение язу менә Фидания апа әйтеп узды. Бәлки мин хәзер ул кешегә шалтыратсам, бәлки ул трубканы ала, миңа ничектер камашаулыйм дип курку түгел инде, кешегә камашаулыйм. Кешене хөрмәт итеп, аның турында уйлап, сообщениене язарга уйлыйсың. Син Шәймиев белән очрашсаң, нәрсә әйтер идең үзең? Ой, гомумән мин бу сорауга үзем дә җавап белмим.
Ну, Узалган беренчеден, карайын да. мин аңа рәхмәт әйтерим. Һәм аны күп кеше ничек хөрмәт итүен үзе дә белә, ләкин мин аны тагын бер кат әйтерим. Аңа начар әйбер әйтәсе килми. Ул инде олы кеше, ул яшисен яшәгән, эшлисен эшләгән, аны кире борып булмый. Ләкин ни өчендер, менә шундый сорау бар, аны бирәсе килми аңа. Yok sen var bilmeyeceksin. Бирмәячәкмен, ләкин менә нигә аның уллары менә бу татар хәрәкәтенә ничектер кирип китү дип әйтмим, ничектер ярдәм итми. Onun bir cevabı var. Genetikten балаларга күчмей икән. Отларның гениальлык дигән күчмей. Аны карап şey икән. Бәлки икенче поколениядан чыгыр. Камиляны көтәбез. Марсель Фаттахов сурисиннен дәминнән дәдер инде. Ләкин мин сиңа сорау булдым. Телеграмда сез укыган пабликлар кайсы тәкъдим итә аласыз? Кайсы? Менә без Телеграмда утырабыз. Беренчедән татар тел паблик. Татар тел паблиги бар. Анда яңалыкларны алсыз. Тагын мин алып барган бер паблик, ул моңлы тел дип атала. Мин анда татар җырларының текстларын рус теленә тәрҗемә итәм. Моңлы тел дип атала иде. Мин күбрәк теге текстлар белән эш итәм, шуңа күрә редакторлык, СММ, текст язу турында пабликлар укыйм һәм әлбәттә танылган масса мәгълүмат чараларын күзәтеп барам. Менә мәсәлән монда минем Медуза бар, Лента бар, Сноп бар, татар каналлары да бар. Еду в Татарстан мәсәлән. Архитектурасы каналы бик ошый миңа, мин аның турында безнең 4нче чыгарылышта әйтеп узган идем. 100 ел элек дигән канал. Ну, гомумән каналлар бик күп менә мин. Менә үзең күрәсең. Бик күп. Шуңа сиңа сорау булды. Мин әзрәк. Мин теге шуннан каша башладым соң вакытта мин әзәйттем бөтен Мин әйткән, минем хәл күбәйде. Чатларны алып ташладым. Чөнки мин эш буенча бик күп кеше яза. Мин әле чаклы паблик алып барам. Аккаунтлар шуңа булай да бик күп мәгълүмат килгәнгә күрә мин киметрә тырыштым да кызык булса да барбыр укымыйм. Мин элек мәсәлән КВН паблигына язылган идем. Анда туры трансляция бара иде КВН уеннарында. КВНны караганда кешеләр сөйләшеп утыралар безнең КВНме? Юк, текстовый. Мәсәлән, бу чыгып шундый шутка әйтте, менә шундый ниләр куйды. И мәсәлән, кемдер шундый формат акция инде узып киткән. Аңлашылды. Син нәрсә укыйсың? Мин укыйм, мин дә эшлим Telegram канал татарча стат дип атала. Булды инде күрдем тат. Тоже монда карыйм да. Instagram турында инде минем күбесенчә Инстамаски, Инстаграм. Самая неожиданная беременность года дигән яңалык чыккан. Бу уже блогерларны сатып ала торган чат. Бу минем эш буенча инде, барысы эш буенча. Аблай укымыйм. Мин шоколад астан сорап булдым. Минем үземнең Иң яраткан каналым, сине белдерәм. Иң яраткан каналым ул татарча аудио дип аталамы соң? Анда аудио китаплар чыгаралар һәм иң мин яраткан әйбер нәрсә ул татар спектакльләре. Татарча аудио әсәрләр. Татарча аудио әсәрләр. Шәп мин дә язганнар. Мин яратам дип беләм. Шулда. Тек, безнең хәзер әзрәктән тагын бер кунагыбыз киләчәк. Ул Адилә Әхмәтова, ул Айнурның хатыны. Ул безгә мастер-класс ясаячак. Сезгә дә инде җырларга тавышны дөрес итеп куярга дигән мастер-класс булачак. Шуңа күрә әзерләнә торыгыз. Мин Адиләдә укып чыккан кеше. Минем сертификатым да бар. Сертифицированный җырчы. Мине бәйрәмнәргә чакыра аласыз. Безне бөтенләй ас белән бергә әйтәм бит. Чакыра аласыз 60 меңгә без алып барырга мөмкин без сезнең кичәгезне. Асу күреп торачак дип әйттем инде микрофонга. Кат әйтеп. Мин шигырь сөйлим. Юк, мин җырлый да алам. Әгәр теләсәгез. Күлә. Мин җитди дә була алам. Кашан? Син күрмәдек. Бүген. Яктык Ну, көтәбез. бүген андый көн түгел. Мин җитди булам. Юк, гомумән айына бер генә көн бар. Юк, соңгы тапшыруны без җитдирәк алып барырга тырыштык.
Aynur şu gününü avırtıp jiberdi. Аңа менә безне карау, менә шундый менә җитди булып утырабыз, бәрде йөрәгенә. Бер атна авыртты егет. Җитте, кирәкме? Безгә Айнур әле кирәк. Без аны саклап кына тотабыз. Шуңа күрә көлә-көлә эшләргә булдык. Менә бу тур эфирында аңа монтажларга кирәк түгел. Ул шуңа күрә. Без шуңа күрә туры эшләргә булдык. Менә син дә эшләп җибәрәләр менә кем нинди китапны син әйтерең кешегә укырга кирәк дип. Татар телендә? Әйе. Мен татар телендә китап укымаган. Юк, менә син шуны сорап биргәннәр. Син уже каша алмыйсың бу сорау. Ниндидер китапны әйтергә кирәк менә. Ниндидер китапны әйтергә кирәк әйме? Әйе. Фатих Әмирханның Хаят әсәре. Әйе, мин дә бик яратам ул әсәрне. Ул шулай ук җиңел укыла. Һәм заманча бар проблемалары әле дә Якын, бүгенге яшьләргә дә якын проблемалар. Мин гомумән үзем Гаяз Исхакыйны яратам, но мин аралашкан кешеләр арасында аны шулай ук яраткан кешеләр юк. Алар аны кыен дип әйтәләр. Но аның чыннан да теле теге язучы теле түгел, шул бирок журналист, публицист. Ләкин мин аны бик яратам. яхшы. Туфан Миңнуллин. Туфан Миңнуллинның нинди әсәрен син әйтерең? Мин укыганын спектакльләрне укыганда. Беләсең нәрсә? Мин 3нче курста Туфан Миңнуллинның публикацияларына нигезләнеп курс эшен язган идем. Ул кызыл тышлы дәфтәрдән дип атала. Татарстан яшьләр гәҗитендә чыккан иде. Менә ул бик җиңел укыла һәм ул кызыклы, заманча. Сез язып аласыздыр дип өмет итеп калам. Мен алып әйткән китапларында, әсәрләрендә укысагыз, кызыксынсагыз, сезгә ярдәм йөзеннән менә сүзнең идеяларын бирде. Чөнки кайча утырасың, инде нәрсә укырга кирәк кебек. Укырга башка килми. Аны бит Зөләйха закрывает глаза тәрҗемә иткәннәр татар теленә хәзер. Закрывать, открывать глаза. Аны тәрҗемә иткәннәр татар теленә. Чөнки мин күп кешеләрне беләм. Татар телендә булмаган күрә укымаган. Ну ни өчен аны татар әсәрне тәрҗемә иткәч, ул ниндидер үзенчәлеген югалта. Юк, менә мәсәлән Маргарет Тэтчерның «Унесённый ветром» укымыйм. Мен әле курканым бар. Инглиз телендә язган ул изначально. Мен бар бик ошый. Ну, әгәр дә мөмкинчелегең бар икән, оригинал телдә укырга. Инде, бар татар телендә тәрҗемә итүдә дөрес инде. Гарри Поттерның да татар телендә булуы бик мен өчен күңелдә күп тойыла. Мин яратмыйм фэнтези жанрын, ләкин булырга тиеш тәрҗемәләр дип уйлыйм. Син мине ормадың, бу якка борылып утыр. Орды. Әйдә алышабыз. Безнең Адилә килде дуслар. Менә саласың, пожалуйста, булмаса. Адилә безнең уяла, жырлыйм гына дип әйтте. Сәхнә кешесе булса да. Әйе. Хәзер бер секунд. Лейла, гафу ит, син күрәсең калды. Шуңа күрә шигырь. Мин дә үземнең битемдә тур эфирлар алып барасым килә, ләкин үземне калгаштым. Каушый башлыйм, тотлыга башлыйм. Айнурның ораторское искусство дигән курсларына да йөреп алдым. Чөнки бу куркуны ничек бетерә кирәк бит инде. Әзрәк кенә ярдәм иткән кебек тоела башлады. Шуңа күрә хәзер әзрәктән үземнең Instagram аккаунтымда тур эфирлар алып барачакмын. Беренче эфирым минем булачак Instagram турында. Мин инде Instagram белгече буларак 5 ел буе эшлим. Кызык мәгълүматлар, белемнәрем бар. Шулар белән бүлешәсем килә башлады. Менә. Тагын нәрсә дип китәсем килә. Безнең хәзер Адилә килә. Ул Айнурның хатыны. Бергә алар Петербургта эшләгәндә Казанга күчеп килү дигән фикергә киләләр. Һәм монда бу менә яшь гаилә, ячейка общества диләр өчен димме урыслар, җитди проектлар эшли яшиләр. Шуның берсе ораторское искусство мәктәбе Айнур алып бара, икенчесе ул кызлар өчен җырларга өйрәтә торган мәктәп. Аны инде Адилә алып бара. Аларның инде үзенә карата бер оешма, анда әлләнчәкле рәттән кызлар укып чыкканнар, бергә дуслашып яшиләр. Ул кызлар чатлары да бар. Шуңа күрә сез менә укып чыксагыз, алар да сезне чатка кушып, төрле аннан кала ниндидер
şoralar ötküreler. Her şinde sayın alar, jiyılalar. Kızlar bilen birge o indi jırlamıyorlar. İndi hiç türlü şoralar ötküreler. Nereden başlarga gerek ödile? Öne jırlısın tilse, nereden başlarga gerek? Yok. Sizge masterclass benim. Masterclass Ayda mı? başta jırlar. Başka sizge masterclass benim. Eydi. Ayda başta Selam dostlar. özüm bilen tanıştırıp Min aşağıda. Özüm bilen tanıştırıp git başta. Benim isim Adile Ahmetova һәм мин бүген Rusça сөйләшәм. Yok, bizden bugün Tatarça otur efir. Sen ezekine koşup söyleşe alasın. Bizni Ursa- Eduard'da Tatarça söylüştüler. Eduard Tatarça diyip söyleşti. Tercüme Yani etti. cümleler. Akım sol Eduard. Ay. Biz hazır baklajan antikafasında. Ey, миңа карагыз. Мында бик рәхәт, мында бик шәп. Мына без мында 10 сәгать утырабыз. Баклажан антикафасы Казанда 3 җирдә урнашкан. Островский урамы, Вишневский урамы, Чистай урамы. Шулай ук Яршаллыда һәм Түбән Камада бар. Мында бик рәхәт, бик күп өстәл уеннары, бик тәмле чәй менән әзерләп килдем мин. Bir dördüncü şey işlemişsiniz. Баклажанны бик яратам. Әйе, без мында адна сайын Шакундай уйнайбыз. Siz дә килегез. İyi. Şu an kadar Eduard'a bik zor rahmet. O bizden de üzerine o kırttı. Bizim de oturabız indi. Bik köngüllü. Hatır Adile de kildi. Adile bizge hatır Безне этот 9 кеше карый. 9 кеше. Сәлам 9 кешегә. Hala ortada da mümkün yerge de mümkün. Şu an kadar ama akıntı sanmıyoruz. Şu an 100 kişi dik güzel olmaya gider. 1000 кеше. Муенны. Мойынны. Тукта, без әйтмәдек. Мин турында. Әйе. Минем турында. Минем исем Әдилә. Һәм мин җырларга яратам. Татар җырларны. Һәм без ирем белән Айнур Ахметов булды бит сездә. İyi, bu da iyi. Вот ул минем ирем. Хитларны татарчага тәрҗемә итә һәм мин аларны җырлыйм. Бу Адель Сингерны хәбис язабыз шушы Instagram Минем аккаунтында. Instagram. Әйе, табып булайны. Evet, Һәм шулай ук сезнең мәктәптә бар дип беләм мин. Kızlar için Кызлар meslek. өчен мәктәбе. İnşallah. Ләкин минем бүген бер малай булды. Aynur bana ekmeğe bir malay bulgan. Миңа сторис кирәк. Гафу итегез, миңа сторис кирәк Bizim kişiye Instagramda. hazırki vakitte sosyal sitelerde content sıra gerek. Дөрес эшлиләр. Татар телендә һәм татарлар турында күбрәк контент булырга тиеш. Менә безнең кунакта бүген Әдилә һәм ул безне хәзер җырларга өйрәтәчәк. Менә Bizge карап торыгыз, әйме 40 минуттан соң. mini masterclass hesap bir de bizge hazır o dile. Şu an kadar mini dinle. Ömürde de jırlaman kişi mini sizin jırlarını sözlerim bilmem ne diye siz mi? Çünkü min tavşın yükvettiler ya. Min jırlarım da yok. Кара, миңа да шулай әйттеләр. Jırlamışı sözlerini de bilmesin икән. Миңа шулай әйткәннәр иде. Sen tabak Мине музыкаль мәктәптә хорга да алмаганнар иде. Аннарысын беләсең кая килдем? Кызлар өчен булган вокал мәктәбенә килдем. Әйе. Akım şu an uyuşturan kişisi. Ул беләсезме сез? Bizge bunda yazıyorlar. O ninti matur kız kumakta diye. Әйе. O dile yaşından da matur bir tatar kızlarının birisi. O bir tane tatar kızın da konkursunda jingen kişi Әйе. diye. Әйе, ничек инде Санкт-Петербург шәһәрендәге конкурста син җиңдең. Һәм без бергә 16 елда халыкара татар кызы бәйгесендә катнашкан. Әйе. Şunda söyleyeyim. Әйе, вообще әйе, рәсми результатлар башка шәйдә. Ярый, әйдә, башладык. Мастер-класс. Әйе. Яра. Hadi mini istiyorum seni iresin. Әйе. Durmuş mu bu? Только мин вообще өйрәтәм. Әйдә. Гафу итегез. Сезгә муенны освобождать итәргә кирәк. Әйе. Şapırga? Сез бит En hiç. шатырга Sen уже biliyorsun. Азат итәргә.
Азат керек. Yok indi. Siz Azat. Moyunga azatlık gerek. Azat. Hey seslik. Әйе. Һәм сез Siz de bizim bilen birge әйе işliyoruz. бергә упражнение ясыйбыз. İyi. Беренче тапкыр biz әйе дип әйтәбез. Һәм сез муенны буш Расслабляем мı? Расслабляем. Әйе. Расслабляем. Әйе. Әйе. Миллиметровое движение. Наиль Шабанов тоже повторяет. Миллиметровое движение головой. Әйе. Әйе. И сіз, вы должны почувствовать задние мышцы шеи. Вот как будто голова на шарнире. На шарнире. Прям маленькое-маленькое движение. Это очень смешно. Сіз ясаңыз. İyi. Лейла, ты не расслабляешь шею. Мен наоборот, сен почувствовать дейсің, почувствовать direkt отырышам мен мені. Yok mu? Хорошо. Мында менә расслаблять итәсең, а мында Тоже расслаблять итәсең. Әй, Шарнирлар кебек, шарнирлар. Лейла дөрес ясый. ничек күрәсең син? Кетті. Кетті. Әзір медитация була сенің. Вот. Әйде. Сен контролируешь. Әйе, беләм. Контролируешь. Контролировать кирәкми. Контрольдә тоту дөрес түгел. Әйе. Икенче тапкыр получается әйе. Юк. Юк була. Юк. Бәләкәй. Юк. Контролировать итәсең. Медленно. Вот Лейла вообще дөрес ясый. Лейланың медитация все. Прострация. Һәм өченче ай-яй-яй. Это ща. Ай-яй-яй. Была? Смотри, смотри, я поймала. В общем, был отличник, получается, мне, а это двоечник. Хотя менің сертификат бар. Наконец-то. Все. Мен Юрий нашла эшлейт. Мен қарабыз да, былай деп эшләмәгез. Алды. Расслабили мы шею с вами. Теперь расслабим наше лицо. И возьмем пальчики. И будем везде вот так вот. Ой, рахат. Деп әйтергә кирәкме? Һәм муенны да. Менә кемдер уйлый, җыр курсларына килсәң, сразу җырлыйсың, әйме? Ул бит алай түгел. Юк. Күпме күнегүләр ясарга кирәк. Күпме монда массаж ясыйсың башта. Аннан җырлап китәсең. Хәзер без сейчас мы будем дышать. Дөрес итеп суларга өйрәтәсеңме? Дышим через рот. Дышим через рот. И у нас есть ребра. Да, син беләсең. Миндә бар. Кабырлар. Кабырга. И вы должны вдохнуть через рот, чтобы наши ребра начали раздвигаться. Выдох через трубочку, как будто бы в трубочку. Тутушы ясыймы массажны дигән? Юк. Үзеңә ясыйсың массажны. Азер, будем проверять. Лейла, правильно делает или нет? Лейла, дөрес ясый. Как понять, правильно вы делаете или нет? Плечи лежат на месте у Лейлы, а ребра раздвигаются. Проверяем Алсу. Алсу, ты двоечником должна быть сейчас. Неправильно. А давай ты неправильно сейчас. Алсу, ты правильно делать. Давай через плечи дыши. Это неправильно. А правильно. Это я сама. Ага. Молодец.
Сейчас мы научимся дышать так, как надо дышать в песне. Жырлағанда ничек слушала? Вы делаете короткий вдох, как будто бы вы идете, сорвали цветок красивый, и сделали так. Ну, бу шырақта қабырғаларда эшләргә тиеш. Лейла, у тебя не цветок, Тукта, бу припадок түгел. Припадок реально. Припадок бізге керек бейім. Yaramladım. Бізге керек бейім. Легкий. Мына қара, былай тырышырға түгел. Тырышырға түгел. Молодец. Buldu. Все был, да? Окей. Нинди черны біз... еще. Получается, бізге керек распеться. Да? И распеваемся мы на таком упражнении. Нет, мы еще не распеваемся. Да? Мы еще дышим и потом извлекаем звук. Давайте, я забыла про это упражнение. Мы вдыхаем, как мы с вами научились, нижние ребра, да? И выдыхаем на букву «С». Ага. Как будто бы мы надуваем шарик. Это шарик. Итак, вдох. Да, она должна быть ровная. İkili yapıyorum olsunuz. Итак, еще раз. Дырыс. А хазер, представьте, что перед нами курица. И мы sen mi или şu? Ее надо отогнать. Знаешь, каким звуком? Қуабыз. Тауықны қуабыз. Один звук. У Лейлы сейчас хорошо будет получаться. Молодец. Молодец. Это упражнение на диафрагму. Нәрсе bu диафрагма? Kaburgasında bulgan. Нестекей. Мышца? Нестекей. Нестекей şişir. Мы сейчас положим ручки на живот. Kırsık kapılığız, ne koyuyoruz? Что ощущаете? Nasıl тебе? Kırsak тебе bulgan. Мына мында опора боларға тиеш. Bu біздің опора. А хазер такое задание вам. Один сделать вдох, но два кыша, две курицы. Икі тауықны қуып жіберді екен. Ага. И пауза ясыйбыз, еме? Бір кыш, пауза, икінші кыш. Вот. У тебя на голове должна быть корона. Оның түшкенінде yok başında. Buna tübeden kıyla, штукатурка benim koronam üsken. Потому что я сорвала яра. Это еще раз. Лейлу проверяем. Сен так молодец. Мында сөйлі, ашқазан білән үпкәні бүләме диафрагма? Шулай бит ул? Ашқазан білән үпкәні бүлә. Үпке, легкий. И ашқазан жыл. Дұрыс айтады. Камин. Сводка новостей. Тонышы бітті енді бітті күшті бұл. Натығына шешеміз. Так, еще одно упражнение у нас будет, получается, это трель губами. Любимое упражнение УСУ. Моторная лодка. Ой, Лейланың түкіріклері шешірейді. Ya siz Irak'ta. Сенің ерінлерің зор. Контрольда тұта алмайсың еме. İnerti boşa gidelim.
Bize gerek bir kороткий Все, научились, молодцы. И Хази bizning ракета взлетает. Упражнение. Она взлетает так. Жетмеймін. Сенікі мен не салмағаным, топливо салмағансың. Тасы олып өткен. Не топливо, это воздух. Сен сұлыш алдан шығардың, итір итәсің. Әнші дегесің. Башта. Сейчас у нас подкрутится волшебный пальчик. Эйді. Ксения, ну, ты сейчас будешь нажимать на кнопку. Мгм. И ракету запускать. Что будем делать? Эфери. Әсілі бұл шуан yazılsa meniki болып çıkmış adı. Gerçekten yandan da meniki bulduksuzlar var mı orada? Plus koyucu jiberiz. А корона потерялась, упала корона. Эля. Еще? Эля. Но Лейла все время задирает голову. Это неправильно. Неправильно. Поэтому надо держать корону на голове. Ясно? Хорошо. Что еще? Жирлыбас. Ну, еще одно упражнение делаем. Вот давайте Наилю посвятим. Наиль бармын, да? Бар, бар. Тиктокта шығарам деп қорқыта. Наиль вон там далеко-далеко Наиль. А где он у нас? В Санкт-Петербурге или в Сызрани? Далеко-далеко. Петербургта. Петербургта. Вот, Петербургта Наиль. Һәм без әйтәбез. Хей, Наиль. Хей! Әйтәбезме? Әйді. Хей! О, молодцы! Да! Еще раз. Хей! О, биг яхша. Эй. Сейчас мы сделаем хей, а вы скажете, что почувствовали в теле, как работает звук. Хей! Ne bundan uza? Eminim uzan gelir. Balay uzan gelir. А нәрсе диафрагма? Biz gerek mi yapar? Дөрес. Диафрагма эшли монда. Мен диафрагма шундай. Шығарайым оған космосқа. Әйтегіз диафрагма белән хей әйтәбез. Әйтегіз. Хей! О, бик яхшы. Яңашый. Молодцы. Аферин. Космос тоже меню? Тоже валит тәжім етебіз. Несін тоже деп. Ғалем деп білем мен. Космос. Егер? Тәжім етесе тоже сөзін. Тош корона? Тожға мен. Шу мәғнеді. Оңады. Все. Башқа бәді. Мен так, я вам подготовила сіздің ең яраткан жеріне. Әйді. Үпкәләсің әйрә. Йо, енді мен яратқан жеріне. Қазір айтам ненде жер. Қазір сіз білесіз мен яратқан жеріне. Yani sizlerin Ак шешекләр кебек кырнева. Шешке. Benim әнинең яраткан җыры. Әннеңе барсаңыз өзімнің туйымда невестадан сюрприздер үшін деймі, шуны жырларға ойдым. Шоңқыр Одилеге барып, курслар бұзып, ол жырны ғына үйренесім келе. Жырлай бізмі шешкелерін? Или жырлаймыз? Әйденді. Қара перевод. Шешке неге основных направлений использования есть? Это на какой-то сайте. Әмірі менің телеграм-каналда алай түгіл. Мұңлы тіл деген телеграм каналында ол тәржіме етті тұтар жырларын делерін деймі? Yok жырларын, рус тіліне тәржіме етті. Бұлар енді Айнур білен керісінше рус жырларын татар тіліне тәржіме етті. Мансасы керісінше татар тілін рус тіліне тәржіме етті. Çünkü мен өзім шулай бик көп татар сөздерді үйрендім жыраша.
Şu İngiliz dilini öğrenim. İngiliz televizyorların ya şimaya başlayayım muzikası kıyı. Aslında sözlerin öğrenim de manasını anlap dağın da mı bile kışı başlayayım. Tağın bir söz ayttılar. Üzüp birer kişinin bulmasa. Человек üzüp здесь нет. İnternette şu tercüme etkenler Xudoyim ужас. Kanal adresini ona berem de kişilerge Moңla тіл деп жасағыз шығайын да. Ama şu kişinin onun harfesi yoktur. Belki. O, білесің мен нешек атадым? Суприм татар дедім мен. Көрдіңіз бе? İzlegen tabağımız çıkışı. Yotar yok. Eyde, neyse şeker. Benim mesela eyde, sen düzersin miken? Siz düzersin miken? Ben bunu kışı zin karşım gafıtız, oradan gafıtayım mı? Ben de jır şatugel, bütün ne tavuşum yok. Bizden koyada etibilen açtığına jırılıyım. Olanlar. Мен қазір тыңлайым. Hem ettesin indi. Diagnoz koyuyorsun okurdan. Eşinden de deylesin Ümit var mı? Ümit yok mu? Şu jırlamasıqa. Benim bir sıkılan sidek olan bir istoriyana. Kuşçenge. Мен Feride birinci plемянницам. Opanın kızı Миманы kulak terdim de indi jırlap baram yıl boyu jırlayayım. Kur'an kumda namdi значок deyim. Kur'an için значок matırtıp jırlayayım indi. La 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 deyim. Feride tanı. Tuttu da çürüyelim indi. Ben çürüdüm ona jirge. Значок jırlamasın nerede biteni. Ben anladım bu znak. Bu arada o şişirip gidiyor normal değil mi? No şişirip gitti şu müzgüler. Apası tıkkası ona hemen silip gider. Jimle dizip şişirip gitti ben jimle şişirip gitti. Eyde geçiyor. Biz bütünüz birge jırlık, ilerlerine jırlıydı. Ilerlerine pasor etsin gitmeyin. Birge batabız. Şeşken. Может, minus okuyur kadar. Şeşken. Niye? Ну, значит, eyde. Kuşam dostlar, bu kişi bilmeyken bizim o Min yatkan jirna, min ana jirna almayın. Мен білемін, просто мен значит бұт алдым. Екінші жырға. Сен нәрсе іздесің? Zeynep Firxetdinova jırlagan jirni xastisiye koydum. Ederiz birge. Aha. Zeynep bilen. Baba. Ой, Biz ona eyde öz-özüne jırlıydı. eyde өзіміз. Şeşkelerinin nige kiregi var, özü birer kışın bulmasa, nerselerinin nige kiregi var, özü birer kışın bulmasa, nersesin o kökte yangan kıyaş, öz kıyaşın bakıp durmasa, nersesin o kökte yangan kıyaş, öz kıyaşın bakıp durmasa. Hazır 10 kişi. Hani şeydi. 14. Yarar. Ne derse aytasın. İyi. Ümit var mı? İyi, ümit var. Allah. Не все так плохо. Все, да. Ну плохо. Все. Сейчас hazır 9 kişi. Әнейім bu жырны ярата деп yazғанына бірсі. Келешек тапшырарыңызда егітлер де қатнашын. Егіт әлігіне тіпті бейт. Тәбриз болды, 2 saat Başta Батыр болды, анарсын Айнұр болды, анарсын Тәбриз болды. Bizning unda seksizm yok. Tebriz gitti, но seksizm yok. Все. Yarar. Hazır трель еще. Hatırlıyorsunuz mu? Трель. İyi. Hazır попробуем мелодию спеть. Білем. İyi. Білем. Ничек була? Ага, bir замечание бар. Сіздің трель вот должна направляться к кончику носа. Верно?
Сенің мында вот направляется. А мен мынаны кете. Вот. Леруа Мерлон. Қыздар, әкім сіздің оператор болды Леруа Мерлон деп выпускларында. Леруа Мерлон. Ол біздің татар тіл выпускларында айтады енді. Онда біздің Айнур біздің камерамен. Хамында мінәжетіні сыйлар енді көптемден. Не мінәжетіні сыйлар? Мен сыйлап бұздым да мінәжет жырлағаным Аделінің. О, әйде. Мен ұялым. Әйдәгіз, бір тапқыр ясайбыз да. Әйдә тұрыш. Әйдәгіз, припевка. Вот, так, шулай. Мында қышта башлады. Вот это очень полезное упражнение, зря смеетесь, между прочим. Жоқ, біз не смеем, мен уже не смешно. Нәрсеге пайдалы, ирінні нығытырға. Освободить. Освободить. Полностью освободить. Хорошо. Во-первых, полностью освободить щеки и губы, да? И мы звук направляем вперед. Чтобы вот такого не было. Куда? Щечка. Это у тебя очень хорошо получилось. Дружбу надо, я хорошо получилось. Вот, вперед. Щечка. Да, вперед. Ondan sonra biz писилер кебек. Мяу-мяу, мяу-мяу. Ну, пианино же yok, поэтому подручными средствами работает. Әзір бұл мелодияны на мяу-мяу жырлайбыз. Ничек була? Мяу-мяу, мяу-мяу. О, молодец. И прям мяу, прям рот открывать надо. Идея. Мяу-мяу, мяу-мяу. Мяу-мяу, мяу-мяу, мяу-мяу. Мяу-мяу, мяу-мяу. Мяу-мяу, мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу, мяу-мяу. Мяу-мяу. Мяу-мяу, мяу-мяу. Мяу-мяу, мяу-мяу, мяу-мяу. Мяу-мяу, мяу-мяу, мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу. Ага. Маттағын әшекер. Бик әйбәт. Только вот в этом месте, где ұсқаяшын, да, анда біз хей деп айтамыз. Хей, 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 хей. Қазір. Үшінші упражнение. Әйдә, сіздің. Әйдә. Қаян башлаймыз, тоқта. Прям хей, хей. Хей, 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 хей. Три кота мультигі еске түсті деген Эльмира. Три кота. Тода. Әйдә. Хей, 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 хей. Нет, все самое. Надо прям хей, хей, отправить туда звук. Надо на их. Дегенде, на их. Или хей, хей, хей. нет, Нет, Син, забрось звук. Давай-ка. Біргенде. Мен бір үзіп тұрыштым. Хей, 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 хей. Почти. Только на одной нотке надо. Хей, хей. Хей, хей, да? Хей, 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 хей. Хей, хей, Ну ладно, пойдет вам. Мне просто ладно, что мы в самом начале вот, мелодию не разобрали. Куда она идет, наверное, поэтому вам сложно. Başlığında yok. Mesela beni boruş verdiler, ben kildenime. Bu kısım kilemedim, iğrendim birinci fortepianoda oynarga Müslüman jırattılar da tavuşan yok diye boruş verdiler. Yok, nedir, neyde oynarga oyun kurallarında? Yok, terlitim yok dediler. Şu travma ben yaşıyorum.
Вот, по мелодии, Айдагис, пройдемся. Шешеклердің неге керегі бар. Вроде все ровно, да? Да. Аза берер кішіні болмаса. Мы тут как будто бы чуть-чуть спускаемся вниз. Да? Послушайте. Аза берер. Условное обозначение. Вверх, середина, низ. Разбираем. Заново. Середина. Шешкелердің неге керегі бар. Остались. Өзі берер кішіні болмаса. Чуть вниз пошли. Анан сан. Нәрсе соң көкте янған қояш. А потом өз қояшын балқып тұрмаса. То есть біздің Түбәннән үскә чыгып вот это вот сложность. Поэтому мы сюда эй берем. На. Верхние ноты это самое хорошее упражнение. Менә дураксыман. Хей дип әйтә алабыз без әйме? Җырда әйтә алабыз ничә. Нотага просто попасть. Эй, эй! Эликс. Эй, эй! Во, молодцы, да. А теперь үз қояшын. Эликс. Үз қояшын балқып тұрмаса. Ага. Да, Леон чуть-чуть туда назад идет. Оперные женщины просто. Да. Рот открывать для Рошан. Ну, что, первый куплет спел? Первый. Айда. Беречь. Беренче куплетин җырлап. Яңа Научились жырдың? Әзірәк. Әзірәк не? Үмитсіз жырлағанда миңа жеңілдірек. Ну, конечно. Берген. И, конечно же, вообще по сюжету, да, біздің нешік развитие. Развитие керек. Қоя бара бұл жыр. Поэтому в самом начале у нас мы кричать не можем. Очень быстро, да? Поэтому начало очень нежно, все так ровно, кыше булмаса. И она сама уже идет, как будто бы уже кульминация. Нәрсе соңу көкте янған қояш. Именно ялгызлыктан интеккән хатынның жан тавышы. Үз қояшын. Почти. Примерно понятно. Набрасываться на первую точку нельзя. Элекс. Неправильно, надо говорить. Выступаю. От Қазанған тантаналар рәвештә Ахметова Адиләне каршы алабыз. Алкышлар белән каршы алабыз. Лейла Лерон. Алсу Хафиз. Безнең трионың исеме Шашкан атлар. Шашкан атлар триосы. И Шешкелердің неге керегі бар, үзі бире кішіні болмаса. Шешкелердің неге керегі бар, үзі бире кішіні болмаса. Нәрсе соңу көкте янған қояш, өз қояшым балқып тұрмаса. Нәрсе соңу көкте янған қояш, өз қояшым балқып тұрмаса. Шундай матур қызлар. Анда ведь до после было. Біріншілік прочырлағанымыз, яңа И матур, правда? Правда, матур ма? Менә шуның өчен бик күп кызлар Әдиләнең мәктәбенә йөри. Ул матур булмаса да, шундый матур кызлар дейді. Нет, Юк, без бик матур җырлыйбыз без. Біз де мин.
Матур деген ана Камилга ошогон. Рахмет. деген. Рахмет. Әйе. Рахмет. Нәрсә сене җавап Әйдә үзең иҗат иткән берәр җирле. Миләүшә белән. Беренчедән әйтергә кирәк. Иде. Иде, әйе. Адиләнең Вот син хәзер вот ашыйсың? ярамый. Ярамый. Яни 12 саат торамын да ашыйсы килә. Син ашамаган. Иде сәйфә җырлый торсын, ашап килмәйме? Афитрсың. Афитрзайн. Алайса мин Аделінің төркеме турында әйтеп узам. Без инде аны иртәрәк әйткән идек, монда сораулар да булды, нинди төркем дип. Анда без җавап бирергә өлгермәдек, инде башка кешеләр язды Абадель дип. Чөнки безнең тамашачы да сине белә. Әйе, Адель һәм тагын берничә бик талантлы, бик сәләтле кызлар, егетләр Абадель төркем оештырып, Казанда булган төрле площадкаларда чыгыш ясыйлар. Казанда да түгел, башка шәһәрләрдән чыгып китәләр. Һәм ВКонтактеда аларның җырларын тыңлап булаймы? Һәм тиздән Бардайда группада. Һәм тиздән яңа икенче җыр була. Адель үзе дә җырлар иҗат итә, Айнур сүзләрен язса, Адель аңа кием язып бирә. Шулай. Нәрсә җырлар? Может быть, этот хитларны? Хитяр. Без тут недавно Зивертны тәрҗемә иттек. Әйдә. Кирәкме? Кирәкме Зиверт? Әйдә Зиверт. Ну, барча монеточка. Кызып китсәк, монеточка да булыр. Языгыз монеточка кирәк, монеточканы тыңлыйсыгыз киләме? Ну, анда еще шундыймы? Ладно, яра. Хәзер файда булды минемдә. Зиверт. Зивертның җыр ничек атала бу? Life. Син булганда мин сөя алам, син белмисең мин озак көтәм, син мине акылсыз итмә, ул һәм минем күзләремә кара. Син булганда мин сөя алам, син белмисең мин озак көтәм, син мине акылсыз итмә, ул һәм минем күзләремә кара. Үзем сайлаганда бу тормыш рәхәт, юкына нәрсә өчен эзләмисең, сәбәп синең хатлар. Синең өчен дәрес булды, каядыр алып киттең, син мәхәббәт уйнадың, яңадан башла, яки батыр суда тормыш рәхәт. Түгел дип әйтмә, яшерен хәлдән. Бу вакыйгалар монда һәр кеше өчен ачык юллар. Син булганда мин сөя алам, син белмисең мин озак көтәм, син мине акылсыз итмә, ул һәм минем күзләремә кара. Син булганда мин сөя алам, син белмисең мин озак көтәм, син мине акылсыз итмә, ул һәм минем күзләремә кара. Мин шин дөресен әйткәндә, бу җырны Тәрҗемә иттең. Юк. Сиңа бик зур рәхмәт, Алсу вообще. Мин ярдәм итүче генә шин дөресен әйткәндә. Мин бу җырны оригинал ишеткән булмадым. И бик яхшы. Ул татар телендә шундый сәер яңгырый. Ничектер сәер. Без өйрәнмәгән бит безнең баянга кушылып суза торган җырлар булсын безнең татар. Может, уфтанма җырларга. Уфтанмага без дә кушалабыз, кушыла алабыз. Кызлар дигән. Рәхмәт. Кем әйтә? Ферзин Анка, Насир. Сәлахов түгел. Ферзин Сәлахов. Минем аның белән фото бар. Фердинанд безне карый бит, Фердинанд Сәлахов та безне карый. Минем да Адилә белән фотом бар.
Уфтанма жырлыйбыз бирге. Әйе, Салават жыры Әйде. һәм Элвин Грей жырыйны. 8 кеше, кошыл! Әйдә, Лейла, кошыл! Бәрәңге белән лайым. Уфтанма гомерләр яз кебек үтәди, шал шашын күрсәң дә уфтанма. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Уфтанма, бит синең ул узган гомерең, уйнап көлеп кенә узмаган. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Сиңа насыйп булган ак бәхет, зур шатлык, якты көн әле бит бетмәгән. Уфтанма, гомерләр яз кебек үтәди, шал шашын күрсәң дә уфтанма. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Әсия Вабреда красота дигән һәм дүрт смайлик җибәргән. Безнең һәрбер килгән кунакка бирелгән бар. Юк. Без кешедән бүләк көтеп утырабыз монда. Рәхмәт. Монда тәбристә килеп безне тәнкыйтьләп китте, миңа шәй дә ясамыйсыз. Безнең Biz кунаклар уйламадык. Безгә сорат ишти бүлебез. Та 12 сәгать торабыз. безнең һәр кунак өчен 5 блиц сорау бар. Һәм яны сиңа хәбәрем. А все, без все уже. Әкренләп. Ну, әкренләп тәмамлыйбыз. Үтәдә китәйме? Бер сәгать. Беренче сорау. Гомердә шулай үтә бит Лейла. Уфтанма ла алсы, уфтанма. Үтәдә китә. Үтә шул. Иң мөһиме үзеңнән ниндидер эз калдыргайны. Ниндидер эшләнгән эшең калсын. 12 часов прямой эфир. Мин картайгач инде аныкларсызлар. Алса би. Син үзең гомереңдә нәрсә эшләдең? Без яшилек, безгә лайклар кирәк иде. Әйе, сорауларга күчәбез. Беренче сорау: телевизормы, ютубмы? YouTube. Сезнең Телевизор юк. монда бүтән кеше әйтә, миндә телевизор бар, миндә 3 телевизор дип әйтте без. Мен Бездә бүтәнләй телевизор Şey yok. Bizde 2 notebook'na. Hem 2 telefon. ноутбук кой кешне Birisi sinike. Икенче сорау: кыстыбыймы, эш пишмакмы? Мен шулай әйтәм. Эш пишмак, мин президентлы, ничек атала? Президентлыкка эш пишмакны бик яратам, дип әйтә. Мен бүген әнием ашап карады аны. Аның ичендә рецепты үзгәртелгән. Шәймиевнең хатыны Сәкинә ханым үз вакытында эшләп пешергән икән. Һәм безгә шул Шәймиев әйтте дә, менә миңа шидри шул эшләр дип әйткәндә инде безнең учредительгә.
Алар шулай эшли башладылар. Ул Миңа шушмакны. бик ошый. Бәрәңге урынына кабак, сыер ите урынына тавык ите. Әйе. Димәк, эш пешмәк sen. Ләкин кыстыбый, мин кыстыбыйны да яратам. Төбәдән. Төбәдән кыстыбыйн. Без төбәдәйне барыбыз да яратабыз. Анда, Анда хәле. Анда тәмле. анда да бик тәмле кыстыбый бар. Ну иң тәмле әбинеке. Ансын инде спорлашып булмый. Шуннан да шулай булган икән. Киләсе сорау авылмы шәһәрме? Шәһәр. Син бер дә авыл кызы түгел. Шалтыратумы яисә сообщение язумы? Беренче сообщение язу, икенче шалтырату. Сообщение язасың укымыйлар икән. Әйе. Син шат чыгасың. Һәм 5нче соңгы сорау. Син Шаймиев белән очрашсаң, аңа нәрсә әйтер идең? Ой, рәхмәт сезгә, бабай. Бәлки сен җырлап тапшырдың инеме? Әйе. Рәхмәттән соң да уфтанма. Юк. Туган илем Татарстан. Бу җыр. Җырлар. Гимн. Гимн. Республика минем. Татарстан. Алсу. Әйе. Сообщение түгел бит, хәбәр дип язалар сиңа. Беләсең инде кем язган? Беләм, әйе. Аны иртәндә язганнар. Башта хат дип язганнар. Нишләп шуны бер әйткәнне тыңламыйсың? Мен шундый кеше син кире. Мин Кеше булып чыктың. Мин кире кеше. Миңа гел әбием дә әйтәдер, әнием дә әйтеп килә, син олсу кире кеше. Шундый булды, мен шундый Мен шундый булдым инде, шундый кабул итегез шулай. Әмма Фердинанд Насиров безгә менә матур дип җырлаган әфәрин дип язган. Кеше ниме? Шоалы шәһәрендә сезне концерт белән көтәбез дип язган. Кайда? Шоалыга чакыралар сине. Мин шолда булдым. Җәкин Абадели белән, ну, Абадели Төркем белән. Без анда җырладык. Шуңа күрә югалып калмасын өчен Инстаграмга язылыгыз. Анда афишларын куя. Сездә карап барган мөмкинсе ул йөри, бу Казанда гына чыкмый. Аның Март айында төмәндә чыгыш ясаган. Безнең төмәннәр бик Европада да, Берлиндә да булды концертлары, әйме? Дүрсәтәм бит инде. Европада бик. Адилә җирдә өлгерә. Ике тапкыр Берлиндә булдык без. Бер тапкыр Хельсинкида, Финляндиядә. Татарлар булган җирдә бөтен җирдә Адилә концерт бирергә әзер. Чакырып кына торыгыз. Райдер хукумы. Теге шәй сорый ул име? Аны эш пешмәр. Әйе, бер ике җырны җырлыйбызмы? Бу җырны бик яраталар минем Инстаграмда. Әйе, шәп җыр бу. Җырлыймы? Әниемә. Әйе. Яра. Ну, башладык. Башлады. Биргәнсең син миңа ал нурын тоннарны. Гафу итегез. Әзер. Бу җырчылар гына белә торган нәрсә булды бу? Безгә аңлашылмый торган. Камертон кирәк. Әйе. Әйе. Мин син эзли торыймы? Мин комментарий укыйм. Бәлки һәр кунакка үз темасы буенча сорау әзерләргә иде. Бәлки. Без әзерләдек. Юк, без блицны әйтәләр, блицны. Блиц миңа ошады. Бер сорау. Аның ни? Бәгъ нәрсә шунда менә бу идеяны мин асыга айттым, сорауларны. Кара, шуны әйтергә кирәк иде. Юк, бөтен гениаль идеялар миннән чыга. Әйе, шуның өчен без Ләйләне Монда нәрсә эшлисең син? мин көлеп утырам. Шуның өчен без Ләйләне тотабыз. Гениаль идеяларын биреп торыр өчен. Мин эшли белми торган кеше белән идея бирә алам. Әйдә, әзерме? Әйе. Биргәнсең син миңа нурын таңнары, җыйгансың син миңа бар гөлен даланы, биргәнсең канатлар талпыныр чагында. Балалык рәхмәтем җырымда чагыла, кадерләп үстергән мин синең
sabıyman, Күңелең назларын Үзеңнән таныймын. Bu kışlı oldu. Һәм соңгы җыр Алсу җырлый. Алсу Хафиз Мунәҗәт. Шын, мен сүзләрне дә хәтерләмим. Ayda internette var. Yok mu? Там кулаклар чыгды. Син каты җырлыйсың аны? Ayda şimdi сертифицированный жыршы. Или бу җырны я буду звездой. Ана гитара. Ayдар abi. Siz bunda yarak bulmasanız Aydar'a yurtun edemeyin. Айдар Gitar bilen kelip gideriz. Тукта, ничек башланды? Лесме сезгә пока монеточка наделаем. Монеточка кирәкме? Ayda gerek. Монеточканы беләсеңме син? Мин беләм, мин Ой, Кости bir kere тыңлайм. Мин Костя, тыңламыйм сиңа бөтенләй. җырлыйм. Кости син җырлаганны тыңлаттым мин, а? Шады лайк куйдып кой, минем телефоннан лайк куйдып кой. Рәхмәт, Костя. Монеточка ул хәзерге вакытта Рәсәйдә билгеле булган җырчы. Аны җырлауның үз төр манерасы бар. Монеточка миңа ошап җитми. Кемгә кирсенчә ул именно шул манерасы өчен яраталар да. Минем манер сиңа ошыймы? Синеке бөтенләй гөлшөй. Гөлшөй. Именно синең манер. Сәлам, әйдәгез. Әйдәгез. Бу нинди җыр аның монеточка? Бу нәрсә? Бу ни? Каждый раз. Син турында уйлаганда хәшәк миңа блин, хәзер. Камертон кирәк. Бу дөрес сүзләр түгел, оказывается. Пашак аны асы тәрҗемә итмәсә, Айнур тәрҗемә итә дә инде сүзләре дөрес булып мөмкин. У меня провальная память, поэтому говорю. Кай вакыт безгә аларга Илмирны ярдәм итә. Иң беренче кунагыбыз. Әйе. Сен чё, җырлыйсыңмы? Юк инде җырламый безнең чирата кунакка килде инде. Дуслар, бу бит безнең бердән-бер генә туры эфир булмаячак, тагын булачак. Шулаймы? Мин белмим аны. Ничего, 24 saat булачак. Шуңа күрә әйдәгез дуслар, кызыклы кунаклар булса, аларны да язсагыз була. Һәм Алсуга да Алсу син җырла дип хэштег язып име. Алсу җырла дигән хэштег белән име безгә языгыз хәзер комментарийлар. Икенче тур эфирда Алсу да җырлаячак. Все, мин әзер. Синең турында уйлаганда хәшәк миңа түләсәләр иде. Мин яшәр идем юлларында, булыр иде мин ярлы кешеләрдән. Синең турында уйлаганда хәшәк миңа түләсәләр иде. Мин яшәр идем юлларында, булыр иде мин ярлы кешеләрдән. Кайда син онлайн булмаганда, сине иннәттә көткәндә, мин сайтларга керергә, анда телем мин булырга, нәрсә турында уйлыйсың? Гөлмә түшкә арасында, әйдә китапны укыйбыз. Бер битне мин, бер битне син, кунакта чәй эчәбез. Һәм WhatsApp йөрәкләр тулы, мин тагын җавап бирмим. Мин инкогнито булырмын, әшәк түләсәләр. Матурым синең күзләр, миңа тагын күренгәндә, һәр чак төшләргә кергәндә. Синең турында уйлаганда хәшәк миңа түләсәләр иде. Мин яшәр идем юлларында, булыр иде мин ярлы кешеләрдән. Синең турында уйлаганда хәшәк миңа түләсәләр иде. Мин яшәр идем юлларында, булыр иде мин ярлы кешеләрдән. Уф, ардым. Ардырай. Сез җырчыларны, алар җырлап кына йөриләр дисез. Авыр эш. Шулаймы? Син дә җырлаганда нинди менә хисләр, нинди нәрсә ничек була эмоциялар нинди менә барлыкка килә. Телмәсәндә булыр. Ну, не bilмим.
Рәхәтме җырлаган? Әйе, конечно, рәхәт. Мин җырламадым. Туктамыйча ничә сәгать җырлый аласыз? 1 сәгать концерт, обычно 1 сәгать. Ой, 1 сәгать точно. А так, все равно мин күп сөйләшәм, мастер-классны, например, или дәресне 3 сәгать. 3 сәгать ул. Ул Ул 2 дәрес. 2 дәрес по 1,5 часа. Гомумән, мин ни өчен сезнең концертларга йөрим, абадай төркемне. Главный фанатым. Әйе, фанат номер 2. Җырлар арасында Адель стендап ясый. Mesela sileyim Сөйли, рәхәтләнеп сөйли. Әйе, бик кызык. Һәм also кли анда. Küle. Кли. Yok, min çok Юк, син җырлаганда мин көйлим. Külesin ama külesin. O dile. Büyük zor rahmet sana. Сезгә мишен рәхмәт. Сез шундый, Фәрит. Рәхмәт синде. Синде şimdi yok şıkşı olmuş. Tam. Мин сезгә уңышлар телим. Әйдә, синең мәктәпкә кешеләрне чакырыйк. Кемнең Чакырабыз сезне? O bu online. онлайн да бар? Онлайн да бар, офлайн да бар. Казанда офлайн, онлайн бүтән дөньяда. İyi. Әйе. Şakır yazılığız da birinci dersi buşka. Әйе. Biz hatırlayayım birinci dersi buşka. Безгә фото кирәк. Biz nasıl gülçülü baba? İyi. Может, benim telefon açtığını yapıyorum. Синде. Айфоннар алаларда. Maqtanıp oturarlar. Ай. Ha. Ha. Foto açılır. Позаны үзгәртергә диделәр. Тагын бер тапкыр дигәч. Рәхмәт сиңа, Адилә. Сезгә рәхмәт. Тагын Уңышлар бер сезгә. Әйе. Безнең тагын бер эфир була диләр. İyi. Ну, список песен кирәк. İyi. Yazıp jibeririz. Ne istemek gerek? Әйе, әйе. Сапайы. Şimdi jibermezsek o dile. Ну, син бер генә сәгать җырлый аласың. Безнең эфир 2 сәгать. Егетләр, кызлар, безнең чираттагы кунак әзер кадрга керергә. Әйдә, Назлыгөл. Dağın bir madırımız. Ул безне бүген 10 сәгать буена карап барды. Нәрсә ашарга да пешереп белдерде. Mesela pişirgenip sıragan cevap vermedim ya. Мин ашаган булган бер вакытта балык пешердем. Фунчозы белән. Биттән дигән. Назлыгөл, әйдә үзең белән үзең таныштыр безнең тамашачыларны. Минем исемем Назлыгөл. Тагын нәрсә әйтергә? Mesela meşgullenesin. Koyda tudun. Xotunun yerin gittin. Yerin var mı? Balların. Koyda işleysin. Мин үзем Шала шәһәрендә туып үстем. Ижауда медицина академиясендә укыдым. Һәм укыган вакытта 2017 елда Татар кызы бәйгесендә Ижауда җиңеп, монда инде халыкара бәйгесендә, Татар кызы бәйгесендә катнаштым. Менә шул. Мен өзімне зерткіне ендік. Татар қызы конкурсында қатнашмаға іштін зәғифләк. Қысетем келген қар қыз Татар конкурсында қатнашқан. Нешеге болды, нешеге көрмеймін, білмеймін. Мына қортайға шыңына білдім де, кіріп те, бәріліп те соғылып та. Сен Татар хатыны конкурсы керек. Нешке бейін. Анда бола керек, бола yok. Нештерге. Булар әле? Әйдә үзебез оештырабыз. Боласы, спорт хотында. Кыздан Ничек белдем? Мин бу бәйгене инде мәктәптә белгән идем. Безнең мәктәптә Шала шәһәрендә укый идем вакытта. Минем сыйныфташым катнашты. Мин белмим, мин ул вакытта уйламадым, ләкин менә шунда уйладым, минем дә Татар кызы бәйгесендә катнашасым килә дип кіріп калган. Ничектер һәм Ижауда бу бәйге анда үткәрелсен күргәч, белгәч, мин инде все. Мин анда катнашырга тиеш. Мин киттем, бардым. Кастинг үттек башта. Безнең Ижауда ул бәйге 5 ай бара. 5 ай. Беренчедән 5 ай дип безнең битне кызлар кайсыдыр укый, кайсыдыр эшли. Ул
һәр көн Сізді жиі бітіріп болмай. жиі бітіреміз. Біздің отнаға кемінде 2 дәріс була, 2-3 дәріс жиылышабыз қызлар белән. Һәм инде башта отнаға бір тапқыр татар теле дәресләре, татар теле курсы бар. Оештыручыларның берсе Альбина апа. Сәлам. Ул безне карыйдыр. Шулай, аннары мастер-класслар, теге макияж буенча, кием сайлау, анда бию дәресләре. Мин 2017-дә катнаштым, аннары инде 2 ел дәврендә мин ул бәйгенең оештыручы соннарында булып хореограф булдым, кызларга бию куйдым. Сонда кіріп кетесің екен, конкурста катнашасың да кіріп кетесің. 1-2 ел сонда эшләмәсәң, Эшләтәләр, просто җиңгән кешеләрне Китеп булмый, анан китеп булмый. Кызларны инде шундай яратасың, күнегәсең. Шуңа күрә шунда каласы килә. Менә хәзерге вакытта мин Казанда укыйм, ординатурада. Сен қайның направление сайладың инде өзіңе? Минем специальность врач общей практики деп аталас, семейный врач. Бу терапевт? Терапевт, терапевт, педиатрия, әзгенә, хирургия сораулары. Шулай. Қызық болып қараңыздар. Біздің бүгін енді күндіз бір врач болып кеткен ие. Ол да педиатр. Мин күбрәк инде хәзер терапия, күбрәк Олар белән эшләйм дейме? Так, біз бит шешесі келген татар қызы турында еме көбірек. Міне біздің осы белән күлебіз инде, ол алардағы конкурстардан бір конкурсын яратабыз инде қос қанатынан. Мәселе ончылар шулай бірне ясылар. Мойларға айтылыш инде табаларына. Шуны ясталар кызларга бу инде актуаль конкурс түгел, ләкин аны барбер даими рәвештә ел сайын ул бер элемент булып тора. Сездә дә булгандыр инде. Юк, мин үзем андай бәйгедә катнашмадым. Безнең елда андай әйбер юк иде. Амында ярым финалда Казанга килгәч. Нәрсә эшләдегез сез? Ярым финалда токмаш кистек, калфак тектек. Бу иң кирәкле әйберләр инде, тормышта. Юк, чыннан да калфак дигәннән иң мөһиме минем өчен эшләп ташлайм. Ул бәйгедә катнаша башлаганнан мин калфак белән изү тектем. Безнең Ижауда бу мәҗбүри, балалар куялар, калфак белән изү тегәсең. Аны матур иттереп бизисең. Минем өчен бу бик мөһим, чөнки ул калачак һәм минем өчен бәлки генә хыялым бар. Аны инде үземнең кызыма монда күрсәтергә, бүләк итәргә, әйтергәндә минем үзем тектем. Атаң тегәсен киләмсең менә шундый. Килә, минем хәзерге вакытта 6-дан 7 калфагым бар. Үзем теккән. Менә бит. Юк, шуннан да минем калфак дигәндә без инде асфан иде шешкән бар ул темага. Мин аны кертәсем килә менә хәзер көндә ки бирсен кызлар дип. Ничек аны кертеп булыр икән? Ничек уйлыйсың менә кайсы Ул бит әкренләп кирип бара. Менә хәзер күзәтсәгез, татар театрларына барсагыз, анда күп кенә кызлар бәлки генә түбәтәй инде калфак түгел. Калфак бит ул ничектер икенче төрле ясала. Хәзер модада хәзер шундый бәлки генә түбәтәйләр кияләр. Шуңа күрә миңа калса бу модага кирип бара, берәр кашан күп кеше шулай йөрәчәк. Ул бит театрга бер ул урамга чыгу мине үзендә уялам. Мин Балида яшәп алган бит, мин Балида яшәп алган. Бу син Кытайда да яшәп алган, Хинстанда да, Балидада. Анда менә уямыш ки йөргән урамда да. Калфакмы? Кызык бит. Кызык бит, миңа тоже шуй. Анда Казанда киюам, ничектер. Менә танышларым. Без мин татарча сөйләшергә урамда, экспериментлар эшлим. Татарча сөйләшәм атна буе, битем кеше белән дә. Мин яратмыйм сөйләшергә, чөнки кеше татар телен белә икән дип ябыш сөйләшә башлый. Мин интроверт. Миңа авыр булмыйсың. Таксида ялгышына исәнләшсәң кеше белән, ул син туган итеп китә, аны сөйләшә башлый. Хәлсездән бикән кешеме? О сөйләшә. Димәк, кешеләр татар теленә сусаган, мохтаҗ. Алар аптырап китәләр дә башта. Аны сөйләшеп китәләр. Менә син Рус шәһәрендә яшәдең, Ижауда, ничә? 5 шәһәр түгел, Удмурт шәһәре. Удмурт шәһәре. 5-6 ел ничә? Ничек татар теленә сусап килдеңме син Казанга? Сусап килдем. Мин гаиләдә татарча сөйләшәм. Аннары соң Ижауда менә татар оешмасы бар.
иман деп аталганында биз татарча сүйлөшөбүз, уюштуруучу кыздар менен татарча сүйлөшөбүз. Мен айтмас идим өзүмдүн татар тилине муктаж деп. Ушундай күчтүү сөздөрүн билген кишилер муктаж боло Muhtaç, алмыйлар. Сен Шалыда татар. Мен Шалыда татар гимназиясында. Сен гимназия күчтүү болуп чыккан. Гимназия күчтүү. Сен де гимназиядан шыққан. Чыккан кишилер югалмыйлар экен. Мен орташа общий трудовой мектебидебиз. Номер 2. Биздин гимназия номери, так что мен уен болгон бул. Оңошулду. Кара ижау турунда сөз чыкты эми. Сен 2017-жылда Ижау шәһәрендә яшәгән татар кызларының арасында иң иңәйме, иң шәбе. Иң матуры. Иң матуры, иң шәбе, иң сәләтлесе. Мындай Татар кызы исеменә лаек, әйме? Шундый ук Удмурт илендә яшәгән татар егетләре бар. Бар, әлбәттә бар. Татар егетләр эшчән, матур, уңган, батыр, алар күп анда. Ижауда. Дуслар, Ижауга китәләр. Кимгә кирәк? Анда татарлар күп. Ижау Ижевская идрис. Ижау Ижевская. Мен сұрап білгенде Маурища аңын сізімі етіп қарағысыңыздар бәлки аңын полиглот Удмуртча аңлайсың? Бірнеше сөз білемін. Мен түгіл, менің бір подписчица, мен бітімді маскалар өсім. Инстаграмда бір маскам бар, мен Татарстан флагы білен. Қарайды бір қызым енді, онышым Удмурт тиеді яшеген кіші флаг өсіған. Или герб ма енді Удмуртаның гербіқан. И мен мұны құтылайым deyip, тәржіме еттім де енді Удмурт тіліне. Иш берем маңа. Bude, а я ж не знаю удмуртский, я русский. Сен қандай яшисің? Флагын үшлегенсің. Нешеген сен іш жүзінде білесің мұны енді? Ну, білме, қоям білсін. Себебі Удмуртша көбісі удмуртша білмейді. Удмуртлардың көбісі удмуртша. Үш-дүрт сөзіні біліп бола білесің. Үш-дүрт сөзін. Ну, қара, Қазанда яшәгән башка милләттән булган кешеләр нәрсәне белә? Тукталыш, урам, ничекләр ябыла. Удмуртша. Син дә шулардан да беләсең инде. Юк, анда автобусларда булай ике әллә ничә телдә сөйләйләр. Анда вообще русчагына. Менә мен яздым да икемше яратымаш. Яратымаш, яратым дигән сүз. шулай. Монтоны яратышка була. Удмуртча, Анда монда икемше яратым. Без белмибез. Юк, мен Марша белмәгән. Булай мин үзем тулай торакта тордым. Общежитиедә инде. Һәм минем белән удмурт кызы торды. Ул менә мин татар кыз бәйгесендә катнашканда мине ничек дип әйтим, миңа гел булышып торды, әйме. Минем белән ул бәйгедә финалга килде, концертны карады. Һәм аның үзенең теленә карата фикер үзгәрде. Кызык булып китте, что кызыксына башлады. Һәм мин аңа беләс нәрсә бүләк иттем. Абдулла Тукайның шигырьләре удмурт теленә. Анда бармы? Анда китап бар ия. Яхшы бүләк. Ну, ул китап әле 13 штук кына иде шунда. Аның таптым инде. Таптым, шундай китап. Тағы менә сіз әйтіңіз шиктегіз деп, анан соң бейгенсіз. Енді сіз неме? Тағы нендей конкурслар өттіңіз? Біздің Ижауда ең мөһим конкурсларның берсе ул интеллектуаль. Без анда тарихны әз генә булса да өйрәнеп, тест, бәләкәй генә тест, аннан соң эссе язырга, берничә сорауларга җавап бирергә, үзенең җавап бирергә инде. Интеллектуаль тур ул бик авыр, чөнки алдан нинди сораулар буласын белмисең. Темаларында, ну әйтәләр инде, тарих. Юк, фамилиялар, исемнәрне әйтергә мөмкин. Шулар турында биографиясын әзрәк укысың инде. Менә шул яктан Удмуртиядә туып үскән кызлар өчен алар бит инде үзе теләп
кысалар үзе теләп кенә укыйлар тарих турында. Шуңа бу вообще Алар өчен кыен. Алар өчен Кыйын да шәп тә. Кыен да кызык булгач алар Яңа мәгълүмат алалар. Анарсын без менә татар теле дәресләрендә ниндидер китап укыйбыз да, һәм аны инде анализлыйбыз, ничектер сөйләшәбез аның турында. Менә шулай. Тагын нинди бәйгеләр бар иде. Сез анда Ошарга- күп очракта сез тусашып китәсез дияр име, о конкурста уйнаганда. Бар бит юкмы анда ошамаган кеше була бит инде. Ничек булса да, юк, мен Юк, ну клейбет булмый да, кызлар. Барсы да. Ну, вот сез шо за кулисина. белмим, минем белән катнашкан кызларның әйбәт түгелләре юк иде. Жауда катнашканда бар менә шундый момент, ул бит ничә яшьтән, 16 яшьтән 24 ме, 25 яшькә кадәрме, теге 16 яшьлек кызлар белән 25 яшьлек кызлар әзрәк интереслары икенче. Шуңа күрә алар бик аралашалар, Син әшәсен дә инде, үз китәсен. теге бик тыгыз түгел. Менә шунысы бар, калганны инде дип әйтмәс идем. Һәм шунда һәрбер кыз ниндидер иҗат номерын әзерләп килә, шулаймы? Син нәрсә җырлыйсың? Мин әзерләдем, хәзрәтем. Шүрәле балетыннан Сөембикә үзеген үземә яраклаштырып, бәләкәй генә өзек ясадым. Мин анда пуанталар кибимәдем инде билгеле. Буларда костюм тектердем менә, минем бар, пачка һәм нәрсә тектердем, жилет. Мотор яшел жилет һәм баш кием инде. Сөембикә булып иде. Ул бит инде ул балетта шын Сөембикә образы түгел, анда икенче төрлерәк. Кыйын шүрәле куя булсын инде, Сөембикә. Сөембикә ул. Менә шул. Ничек аны кабул иттеләр? Böyle jürilerге ошадымы? Ошады дип беләм мин. Юк, аны бүтән конкурста калганнар яхшы булып, мәсәҗә булырга мөмкин. Булырга мөмкин, алай да булырга мөмкин. Аңламаска мөмкиндер. Минем ул менә балет дип шуңа ошаган итеп ясадым инде аны. Аннан алдан мин анда бәләкәй генә шигырь сөйләдем, бәләкәй генә инде шул Сөембикә турында. Шул ошады дип Мин аны temporary булды. Мин аны үзем ошатып, үзем яратып куйдым да инде. Шуңа күрә кешеләргә дә ошаган. Иң мөһиме миңа үзем ошады. Юк, менә дәбрис булып китте бездә, ул да бүтән эшемне шулай эшлим дип. Үзем ошаса дип калганнарга кирәк. Минем аның белән проблемалар булмады. Кемдер анда сценалар куйды, анда ничектер курчаклар алып килеп, анда шәк-шәк, менеме, бит инде шуның хәтле күп мәшәкать. Костюм тектер бер-ике тапкыр килдең дә, миңа бит ул тәүше текте. Алфавиттан булышты. Менә шуңа күрә мин бик мәшәкать дисем килмәде үземне. Кара, бүтән ниндидер эшкә җиңел тотынсаң, ул менә шулай яхшы булып чыга, беренче урын менә синеке. Әмма бәйгедән соң ниндидер хейтерлар булдымы? Юк, Назлыгөл җиңәргә тиеш түгел иде, бу кыз җиңүче булды. Булды, әлбәттә ул булды. Мин аларны кымаска тырыштым. Юк, сән ничек булды? Җиткерделәрме син аларны? Син каян белдең аларны? Хейтерлар бар икән. Күбрәк ВКонтакте комментарийлар яздылар инде. Мин кайберләрен укыдым, әзрәк күңелләр төшкәләде инде. Хәзер менә мин аны уйлам инде, даже искә төшерә алмыйм менә хәзер нәрсә дип язганнарын. Яздылар. Матур түгел, нишләп тегеләй, нишләп Бу конкурс матурлык конкурсы түгел дип бер караганда, әйе. Аннан соң. Юк, син Назлыгөл матур түгел дип әйтәсең. Тагын нәрсә дип яздылар? Ижауда үсмәгән кыз, нишләп шулай дип эшлисез? Безнең бит ижау кызларда бар. Шулай дип яздылар. Мин башта ничектер
көңілім түшкен еді. Шыннан да шулай. Мен бүтән қызның урынын алып тұрам деп шундай ойлар барлыққа келе башлады. Аның шүйі қойды. Синдром самозванца деп атала ул. Білсің, Анда ойлар не қойды, мына шулай деп әйткәч, нишләптер шулай уйлап қойдым, ләкин ул қызлар бар, ләкин алар ничектер бик кыю түгел, или татарча бик Аларны бинде кыстап чыгара алмыйсың сәхнәгә. Чыгасы килмәгән булып чыгардылар кызлар. Ләкин без шушы бәйгене инде күбрәк ничек дип әйтим, күбрәк кеше белгәннән саен кызлар Ижауда яшәүче, туып үсүче кызлар күбрәк килә башлады. Менә шуның өчен булса да мин җиңүче Бу кирәк булган. Алар ушитеп киләләр. Ушитеп түгел, менә мен дә үземне күрсәтәсем килә, менә аның бит булган, менә минем дә аларның ничек дип әйтим, үзләре өчен кыюлык алу, Үзләрендә кыюлыкны ачканнар, үзләре сәхнәгә һәм аларның преимуществолары бар, чөнки алар Ижауда туып үскән. Sen уже 10 bal birləşdir. Юк, бирелми, әлбәттә бирелми, ләкин үзеңне тоту өчен, кыюлык өчен, син бит үз җиреңдә. Үз җиреңдә һәм бүтән кешеләр арасында поддержка күбрәк. Чөнки аны Нәсел seçtim мен этеңләремә име тотан егетте булса, аның уже плюс 50 балы бар, име? Егет булганда. Mesela урыс булса, аның минус 50. Икесе дә бер төрле бер рунда тусалар да, менә күбрәк тырышырга кирәк була инде урыс егетне. Монда андый түгел, монда жюри барыбер сәләтләренә карый. Мин адекват түгел. Белүемчә, быелны Ижауда нәни кызлар өчен дә бәйге оештырасыз. бәйге оештырабыз. Бу дөресме, менә бөтен Европа, Американың китә башлады. Балаларны чыгармаска, сәхнәгә, аларны травмалаштырмаска, голос детене бик каты инде тәнкыйтьләр шуңа күрә, теге балалар елап чыгып китә инде җиңелсә, аларга авыр ул. Аңлатып булмый. Син түгел, шундый конкурс дип. Беренчедән бу бәйгедә мин үзем кем яхшырак андый максат түгел монда. Син анда кем яхшырак дип андый сорау куелмый да. Монда балалар өчен дә ул күбрәк буш вакытта ниндидер нәрсә белән шөгыльләнергә кирәк бит. Шул максат белән эшләнә дип уйлыйм. Җиңгән вакытта да анда бөтен кешегә әлбәттә матур җиңүче булмаганмы, бөтен кешегә дә призлар бирәләр инде. Беләм, без күптән түгел яңа елда без профессионал тренер үткәрәбез гаиләдә, шундый уен бар. Бөтен балаларга бирдек инде номерокларны, чыгарып утыра инде. 12нче номерокка Сабын, 11нче номерокка бу иң яхшы бүләкләрне соңыннан калдырды. Чыкмый инде Фәрди, чыкмый бу кеше чигенеп утыра инде. Күзләренә яшьләр килә башладымы? Белми, ахырдан иң яхшы бүләкләр аңа булыр дигән. Соңга ике бүләк тә аны кылып чыкты. Ой, елый башлады. Мин ничек бүтән уен буе миңа дәкмәде, кирәк түгел ул бүләкләр, аңлыйсыңмы? Ничек ул чыкмаган, менә бүтән кешеләр бергә бер. Ул белмәгән инде уламаудан. Балаларга җитми аны аңлатып, менә әйтәм, сәхнәгә чыгарлар да, сез бит аңлыйсыз, сез инде олар, әмма балаларга башына барып җитми. Бәлки шул 5 ай эчендә ничектер шул менә өйрәтү моментта булырга тиеш дип әйтәсем килә. Бу бәйгедә түгел бит инде татар кызы. Наслыгы юкка гына без бөтен кызлар белән дә дуст яшибез дип әйтмәгән. Анда 5 ай буена анда кем җиңә, кем җиңмәгән. Чөнки һәр көнне балаларга шулай булсын дип әйтәм. Шулай. Чөнки балалар заявкалар бармы инде балалар? Бар. Безнең 24 ноябрьдә тиздән кастинг 2 атнага. Һәм бу көнне 2018 елында Казанда безнең Диләрә Гимудинова җиңүче булды. Бүгенге ноябрьдә идеме? Ноябрьдә иде. 16 ноябрь. Диләрәне тагын бер кат котлыйбыз. Ой, мин шундый сингән ул җиңгәнгә. Мен алдан
Сезнең оештыручы кызларыгызның берсенә ижауда булганда, ул бәйге ижауда булганда, мәктәптә бу кыз җиңәчәк дип әйттем аны. Юраучы икән, Ну, ничектер аерылып торган Шын иде тола башта. кызына шуган, шундый хәйтә демәде аны, күргән юк. Кыяфәтеңдән күреп тә булмый күргәч Ну, тә ниндидер харизма бар дип әйтеп. ничек сөйләшә, нәрсә сөйли ул. Без Диләрә белән курсташлар. О. Менә беренче дә блат бар. Безгә Динар Сагидуллин сәлам җибәрә. Сәлам дигез без аңа да. Насанзу изилейке. Девчонки, вы еще стримите. Ди. Тяжело же вот этот вот марафон ди. Авыр, авыр. Ләкин татар халкы өчен без әзер нә авырлыкларында. Кара, бик авыр да, сен авырмы? Ну, шын дөресен әйткәндә бик авыр да түгел, минем өчен нигәдер бу бик авыр. Булыр дип уйлаган. Бу чат без карап торган кеше. Юк, аңладым, Менә без инде уннан бирле утырабыз монда. Уже 10 сәгать 30 минут барабыз белән про эфир. Без инде 10 сәгать буе монда кем белән сөйләшеп утырабыз. Менә шул авыр дип язабыз кеше. Шуны әйләп төзәсме. Кунаклар кызыгыз. Кызыгыз ушаган. Тамаклары тук. Монда җылы, чигеннәр юк. Җылы кызык. Монда җылы, чөнки без Баклажан антикафесында. Без Островский урамында Баклажан антикафе тагы Казанда Монда сораганнар бар. сез кая утырасыз дип. Сез кая утырасыз дигән сүз Без бар. Баклажан антикафесында. Островский Монда урамында. шәп, анда бик күп кеше менә тегендә алар өстәл уеннары уйный, кемдер гына сөйләшеп утыра, кемдер приставка уйный. Менә теләгегез булса, сез дә килә аласыз. Өстәл уйнарга кемдер нәшә кереп китә, ул уйный башлап ул өстәл уеннарын. Туктатып булмый икән. Мин бик яратам өстәл уеннарын. Син өстәл уеннарын уйныйсыңмы? Юк, белмәгән кеше. Минем менә бар бит милли хәзинә дигән уен. Менә шуны уйнап карыйсы килә. Кафесында бар ул, монда китерербез. Менә шуны уйнап карыйсы килә, минем аны уйнаган күле бар. Кызык уен диләр. Менә җыелып, менә без шишәмбе саен татар кешеләр үткәрәбез. Анда да өстәл уеннарын уйнаган булабыз. Ләкин ансы Түбәтәй кафесында. Түбәтәй кафесында. Татар теленә сөйләшергә тырышабыз. Күп кеше безгә килә, анда татар телләре сой булган, практикасы аз булган кешеләр килә. Теге кая булса да татар телендә сөйләшим әле дип киләләр безгә. Сезгә шул проблема актуаль булса, без сезне көтеп калабыз шишәмбе көнне. Безнең чатлар да бар. Безгә языгыз инде. Инстаграмга языгыз да безгә. Без барысында бирәчәкбез. Син дә үзеңнең Инстаграмыңны язып бер, пожалуйста. Чөнки кеше бит сиңа язылырга мөмкин. Вот Инстаграмнан чыгып менә тагын бер сорау бар иде Назлы гөлгә. Син Инстаграмда Син шундый матур исең Назлы гөл. Назлы һәм гөл. Русларга әйтү кыендырлаймы? Назлы гөл диләр. Назлы гүл диләр, кыендыр, белмим. Күзәләрең. Юк, менә башта мин үземнең исемне үзгәртмичә шулай дип әйтсеннәр иде дип куйгыра идем. Ничектер күңел төшә иде әйтә алмаганнарына. Хәзер андый уйлар юк. Телиләр икән, уйлап чыгарып алалар икән. Минем исемгә бәлки ирәк итеп ясарга. Пожалуйста. Назик. Әйтегез. Назюля. Казюля. Әйтергә була, ничек әйтергә була, ләкин миңа аңа күнегергә кирәк. Шунысы бар һәм Аны әйтергә ул ишетмәстә. Күнексә мин хәзер каршы килмим. Элек каршы Киләдер инде. Назлы гөл әйтеп узды, ул медицина өлкәсендә эшли хәзер, әйме? Медицина өлкәсендә. Мин ординатурда укыйм. Медколледжда преподаватель. Терапия. Инде яшь буынга үзенең белемнәрен җиткерә. Һәм белгәнемчә син Инстаграмда нидер сәламәтлеккә багышланган блог алып барасың. Блог алып барырга тырышырга теләк бар. Ләкин ничек аны башлап җибәргән, минем үземнең эшемдә нидер каршылыклар бар. Чөнки менә кешегә әйтсәң юк, әйтмәсәң юк. Барыбер беләбез, без бөтенебез дә беләбез, ничек ул сәламәт яшәргә. Ләкин барыбер без соң йокларга ятабыз,
Бүгін біз бек соңғы шығамыз. Әллә нигә бер ярый. Сүз дә юк. Була торган хәл. Әмма көндәлек барышында телефонга карап, сериаллар карап, нәрсәләр укып, менә мин ничек дип әйтим, язасы килә, әйтәсе килә, йокларга ятыгыз инде, дөрес итеп ашагыз инде димәм, ләкин мин әйтсәм дә юк, әйтмәсәм дә юк, барыбер Кешенең үзенең килешмәсә, ул име белдермәсә башына. Бәлки син менә Этәргеч бер булырсың. кешегә булсаң да аның тормышын Менә үзгәртергә. шул фикерләр белән менә нәрсәдер язмакчы булам, бер күрсәтмәкче булам, ләкин Мен бір блогерін оқыдым да, башта мен аңламаған едім. Өйткені я ставлю будильник не на то, чтобы просыпаться, а на то, чтобы засыпать. Мен үшін ұйқыла деген будильник қоя екен өзіне. Менә бу вакытта все мен киттем. Ұйқылаған. Мен мынау башта күліп иткені, анасы мен шай кіріп кеттім, енді қазір тұрам, мен 22-де келе отход ко сну, и все, мен почта айтам, почта, извините, дайте сообщение келеді, мен ұйқыларға. дөрес, менә бу бик Мен булышты, мен бір кіші айттым, башта күліп ердім де, нештір бір ойдан соңына мен өзім шай кешті. Һәм белгәнемчә, йокларга ятыр алдыннан теге телефонга да карарга кирәк түгел, компьютерга да, телевизорга сүндерергә. Менә әйтеп булса әле, менә берничә ритуал булырга тиеш, дәйме? Синең йокың шәп, яхшы, сәламәт булыр өчен нишләргә кирәк? Беренчедән ул ритуаллар сезнең үзегездән тора. Бу обязательно түгел инде. Һәр кешенең ул ритуаллар аерылырга мөмкин. Ләкин иң мөһиме 2-3 сәгать алдан спорт белән шөгыльләнмәскә инде, ашамаска һәм күнексәң бу бик кыен түгел. Минем өйгә кайткач инде кич белән бер утырып ашыйм да, аннан ашыйсы килми. Менә шул, белмим, миңа кыен түгел. Син бәхетле кеше. Аннан чәй, кофе эчмәскә, су эчәргә ярый, әз генә. Юк, кич белән әйе, 2-3 сәгать алдан. Һәм бәлки генә ничек дип әйтим, физзарядка ясарга була. Теге спорт түгел, йөгерергә түгел. Башларны да әз генә, җилкәләрне 2-3 сәгать алдан. Аннан душ керергә була. Дидер жылы кайнар душ меня расслабляет очень хорошо. Она что йокларга бик изрәп. Мунчадан соң бит йоклау өчен бер рәхәт дейме? Мунчадан соң тоже йокларга 1-2 сәгать алдан мунчага кереп йоклар алдыннан. Чөнки анда йөрәкнең эшләре бетергә тиеш. Йокларга әзерләнергә тиеш, безнең бүтән организм әзерләнергә тиеш аның өчен. Тынычланырга, теге бренди китап укырга була. Теге прям йоклар алдыннан түгел инде, 1 сәгать алдан. Телефонны еракрак тотырга. Телефон, компьютер, телевизор карарга ярамый инде. Идеаль вариантта. Аннан яшел чәй эчәргә була, ромашкалар белән эчәргә була чәйне, шундый ритуаллар булса. Аннан утны әзрәк киметергә, бренди ночник калдырсаң да була инде кичкә. Телефонны менә сен ничектер андроидларда, айфонда менә мондый кнопкасына басасың да, и монда бар night shift дип атала. Безнең дә бар. Безнең дә бар. Шундый пешерәсең дә night shiftка. Юк, шуннан. Ул меланинны битермәй икән. Менә бу ут. Син карап торасың, окка карап торсаң, син меланины үлеп бара. Ә булай син битсәң, элекке йокларыңнан карап торган можеш телефонны. Аннан соң миндә бер ритуалым бар. Ул бер приложениене скачать иттем мин. Медитация дип атала. Медитация таңлый мин йокларга. Ул 20 минут бара, мен 20 минут өмөрдә тыңлап дигәнне хәтерләмим. Мен бер 10 минутында инде. Почтада куйып караган почта 20 минут дисәң, мин дә белмим ди.
Расслабьте глаза, отпустите там все свои мысли. Нешли татарча яздырган. Ey, çok bir kişiler söyleyeyim. Yazdırayım. Aynur'a da ettim. Edis kuştum sen inç tülevli şey yani yani tülevli işte satalım. Hadi. Bir an sonra girip. Biz satsak satıp alasızmı? İyi, yazığız Ali. Sizge андай приложение керек. Буш табылмас. Тело. Почувствуй, как теплая волна расслабления разливается в области глаз, скул, Umuman benim андай аудиолардан керісінше ошуша. Керек сөйлейді. Сен тыңламалайсың. Мен тыңламаймын да. Саат келмейді ме? Тыңлар деген сіз түгіл. Мен де айтамын Айнұрға. Айнұрда мен не приложение ішсін келдім. Ішлене ол приложение. Тоқташты. И оңай оқыт түгіл. Шонқы Айнұр іштемейді. Мынаның тексті бар ма? Бар, текмейді. Аның барсын, yok анша бізде шелазина. Күзеріне, Ну, анда не бардым, порядок бар. Аны дұрыс айтылады керек. Ол уақытта тынып қалады еме? Жоқ, ішдемей біреуді. Сенті, бұл моментте ұйқып кетесіңдер енді. Шул моментте ұйқып кетемдер енді. Мен білмеймін. Мына шундай паузаларын тұтып, жақсы идея. Бизнес-план. Инвесторлар керек бізге, достар. Инвесторлар бар ма біздің орада? Кім әзір? Құшы жібердіге. Нәрсің нәрседір әйтесі келген. Тезлік, тұрмышының тезлігі бар өтәді. Сенің демек шушындай тауышыны, әкірім тауышыны тыңларға төзімлеңе жетмешін, шынки сенің тезлігің тезірек. Yok, senin yok bilen problemin var mı? Yok. Dünyadan da size kalk. Olursa koyğırma. Problemin yok. Hem yukarı için oraya kireyim. Mene elinden şuna bir нәрсе эшләргә кирәк. Bir нәрсә эшләмәсәң, йоклап. Мен bir ора депрессия дип булганда инде ул белмим. О көненә 16-18 сәгать йоклый алам. Торам да алмашин мәсәлән 8-дә инде yemek йоклап торам. Жөнә saat көннәр буе йоклыйм. Ой, 1-2 ай булды точно. Бәлкем ширләгән вакытым булгандыр, или терелеп килә торган вакытым булгандыр. Мен апатия вакыты иде ул. Эшсезлек килмәгән, трасмет дип кайда расстурия минем. Инде авырсындыр, син авырсындыр дип сөйләдер инде. Кана вакыты булган мөмкинлеге шундый. Хәзер менә укыдымда глютенны ашаган кешеләрне шундый бер бурам может дип инде. Бер побочкасы булырга мөмкин, әйе. Катыкта икән. Шуңа күрә нәрсә ашаганны карап яхшы әйберләрне генә ашарга кирәк. Чөнки анда бит Макдональдста ничек пешерәләр. Анда мойлы әйберләрне, транс жиры. Ул инде ойга бер элексе дә ул начар. Анда ашамабыз. Юк, мин аңлыйм, мин үзем дә элекке вакытта, менә студент булган вакытта тиз ашарга кирәк, әллә нәрсәләр эшлисе бар, ашарга пешерергә вакыт юк, әллә нәрсәләр карап, анда тиз кирдең, сиңа 5 минут эчендә әйбер ясап бирделәр, ашадың, киттең. Җайлы. Җайлы, әйе. Бик уңайлы. Хәзерге вакытта мин шаурма файдалаймын. Шаурманың да бит төрлесе бар. Кем ничек пешерә, нәрсә янда бик күп кетчуп, майонез бар, ул майонезда, кетчупта нәрсә кушкан белмибез. Инде составын укысаң, нәрсә генә юганда. Шуңа күрә үзең әзерләргә кирәк. кетчупсыз, майонезсыз булса, анда теге кишер, Итсез, лавашсыз. Кәбестә кишер, помидор, хыяр куясың да. Юк, менә мин кирсәм, ит ашамыйм. Тиленде итсез митем, майонезсыз кетчупын калдырам, кашак. Теге бөтенләй соус шаблон митеннән бар бер. Мен шуй ашарга тырышам. Мин там шуй бурылган ролларны ашарга там мин уңайлы миңа. сам процесс. Әйе. Әйе, кызык. Назлыгүл безнең һәрбер кеше 5 Килгән блиц кеше. сорауга, килгән кеше 5 блиц сорауга җавап бирә. Һәм мин сиңа ул сорауларны хәзер бирәчәкмен. Беренче сорау: телевизормы, ютубмы? YouTube. Минем телевизор юк. Карагыз әле, телевизор минем әнидә булды, минем Айсуда булды, бетте шуны белән шу.
Кыстыбыймы, үч пишмакмы? Тотар кызыгылараак. Тотар культурасын анда тотар халык ашларын исте калдырып шул максат белән әйткәндә икесе дә. Табиб буларак, әллә нигә бер ярый инде, берсе дә түгел. Aslında faydasız rızık mı? Әлбәттә, анда бит бәрәңге күп. Кыстыбыйны төрлечә ясап була инде, әйме? Ярар, әйтик, кыстыбыйнан нинди тары ярмалар белән, нинди ярмалар белән ясаса, ярар. Мисына килешәм, алайса кыстыбый. Шулай үч пишмакны да, үч пишмак формасында төрле әйберләр начинкасын төрлечә ясарга була, шуңа күрә кабактан ясасаң, күпкә файдалырак булыр иде. Менә бәрәңге Һәм ит. Итне балаларга һәм менә бала табучы, планлаштыручы кызларга итне, кызыл итне ашарга кирәк. Ансы шулай. Менә ир-егетләргә 35тән соң инде кызыл итне киметергә. Аннарысын инде 40тан соң, 50 яшьтән соң вообще исключить. Бүтүн ашамаска ие. Мен десем билериме менин барсынан да врачтар әйттеләр ашамаска ие. Көтөрөк. Ләкин итне ашама, кызыл итне ашамаска бүтән Ой, Куян итне ашарга. Чөнки куян ите бул не балык ашарга. Безнең татар халкы балык ашарга өйрәнмәгән. Нәрсә? Ни өчендер әйе? Ни өчен өйрәнмәгән? Чөнки бездә балык юк. Без балыктар әтилән. Ул балыкны без тавыкларга бирәлек нишәттер. Чөнки монда елгада яшьтән Кылчыклар була, аны ашарга җайсыз. Сибир татарлары ашыйлар бар. Күнекмәгән. Хәзер бит инде без нишәнче гасырда яшибез, балыклар. Дигәннән алып килгәннәр, моннан алып килгәннәр. Син роллар ашыйсың? Ашыйм, күп. Бөтенсендә түгел, мин сайлап ашыйм. Элек бөтенсендә ашыйм, карап тормыйдым. Хәзер мин ашып, нәрсә бар анда, безнесен карап ашыйм. Анда бөтә жареный дигән майда кыздырылганнары бар. Хәзер ашамаска тырышам. Инде ансыз ул инкларини булып чыга. Һәммәдә рисны тоже күп ашарга тырышам. Миңа ярый, әмма күп кешеләргә рисны ашарга ярамый. Артык вес булганнарына һәм булай да артык вес булмаганнарына. Наследственный, беләсең икән, менә синең әти-әниләрең якын тирәдәге туганнарыңның сахарный диабет буласын икән. Булай икән риссыз торырга. Рисны ашамаска. Или мәсәлән буйгыз. Юк, мен күп укыганнан, мен күп укыйсың да, уйлыйсың, рисны ашамыйм. Анасы, ой, глютендер амекен, глютенмен ашамыйм. Бәрәңгене ашамыйм. Бәрәңгедә крахмал ашамыйм. Дрожжи. Утырып каласың, ул помидор белән кишер. Анасы карыйсың, кан диетасы бар икән. Кан диетасында, группа крови. Карап. Анда миңа туры килмей, кишер белән помидор. Икебезне белән каласың. Юк, эшебездә ярамый поджелудочныйга. Нишләп туры килми дип син аны һәр көн ашамыйсың бит. Нәрсәне? Мин ит ашамыйм. Мен кала нәрсә балык кала минем. Бәрәңгене мин ваз кичтем, бәрәңгене мин әни пешерсә генә ашыйм. Аны бүген китерделәр, там бүген булмады, инде сойларга әйбер булмасын, аны ашадым. Булай мин үзем менә сатып алмыйм да, пешермим дә иде. Мин кимигәннән кимигәнем продуктлар. Костя да әйтә, безнең бер нәрсә. Ни сөт юк безнең өйдә, ни шикәр юк. Ни бәрәңге. Бу әйбәт бит. Кешеләр әзрәк шили башлалар бәлки. Син күпме вакытында шулай яшисең? Ит ашамавым бер 10 елдан артык инде. Бренди үзгәрешләр бармы син аны үзең? Язва желудка. Бетте или башланды? Барлыкка килде. Бу антиреклама булды. Юк, димәк син дөрес. Юк, мин язва сен чыкканы белән, стрессле көтүче стресс булды да мине. Ашамыйсың, вакытында ашамыйсың. Әйе, мен шулай ашарга да вакыт булмады. Бер
Ныгышлап куясың да инде işine iyi gidersin. Yukarıda yatırmalar uşak işini yukarıda yatarsın. Tam şunu oturursun. Yarı kızlar bu blitz sıravıydı. Келесі сұраққа көшеміз. Шалтырату ма, яйсе хабар беру ма? Хабар беру. Bu etiket boyunca da hazırlık vaqtda şulay söyləyirlər. Boşda xəbər berəgə kerak, sənə cavab verələr ikən, sən söyləşəsən ikən, şaltıratıb söyləşərgə mümkün. Яйсе алдан сұрап, сен сөйлеше аласың? Сен сөйләшә аласың, шалтыратырга мөмкинме дип сораусаң? Мин менә авыл һәм шәһәр турында сорау бирмәдем бугай. Менә авылмы, шәһәрме? Шәһәр. Авыл бәлки шундый юллар бар, күпмедер вакыттан соң мин авылга ук түгел, шәһәр читенә барып яшәргә, тынычрак җирдә яшәргә теләр идем. Аңлашылды һәм бу сорауларның соңгысы, син Шәймиев белән очрашсаң, аңа нәрсә әйтер идең? Исәнмесез? Белмим, нидер җитди әйберләр сорамас идем. Бәлки давлениесен үлчәр идем. Хәлләрен сорар идем. Өчен табип җавабы булды. Белмим, нидер Кочаклап алыр идең. Кочаклар алыр идем. Нидер әңгәмә алып барып идем, хәзер менә әйтә алмыйм. Мин бүтән түгелне бер тренингка барган идем да, Instagram'dan карап барам инде бер кешене, аның тренингына бардым. Мен шундый якын иткәнмен икән, күрүгә кычкырам икән. Дамир дип кычкырам аңа. Бу да шок катты. Мин шуны самими дип кычкырам аңа. Бу мине беләм икән, бу мине белергә тиешме икән дип. Мен акылга башлады дип айтты. Кычкырып алды. Шок катты мине. Ул да не ожидал, мин дә не ожидал. Кычкырып тора. Бит шундый бар, итәгәр Instagram'dan сине бик узак карап баралар, һәм сен белән таныш түгел иде тормышта. Аннарсын аның белән күрешкәч, минем андый хәл булган булмады, минем теге 1000-гә дә җитмәгән язылышы бар ба? Синең андый хәл булган булды. Там бар бирә, мин айнурын сообщение. Сине кеше бик узак күзәтеп бара, синең сәхифәңне, ләкин син аның белән реаль тормышта таныш түгел. Кешеләр куйган ул картинканы, бик күп кеше миңа язды, без сине еш күрәбез урамда дип, килергә куркабыз дип язганнар. Куркалармы? Мин киресенчә әйтергә теләгән идем. Кеше сине шул хәтле үзенә якын итә, туган сыман кабул итә. Бер кеше килә, исенә сәлам, Ләйлә. Мисье Шаваш, siz bit minni bilmaysiz diye. Medim şana ya. Мин сезне беләм. İşte yaşıp gidiyor. Fotoğraf düşerinde ne? Bu күңелле күтәрелә. Endi men de introvert bulsam da, men o blog işini alıp barу, men күңелле. Çünkü men şöyle niştirip Başlagız, yaklaşırız. Men de kiligiz. Alan avatarlarında şişe, mi? Sen iyi bitlerge aba. Tilesen de yani izlerim. Kurmayacak onu da bilmeyecek. Yok bak kişilerine avatarlarına bulan kişilerine bilip barasın diye uğramda ben özüm isene şey dur şakatıp bu mende bileyken deyip yaptırıyorlar indi. Общественный была тошам indi. Zekane toş mu diyeyim mi? Ne diyeyim? Tuka kıyıda bitti. Lemanda. Сине татар кызы бәйгесенә ижауда таный башларlar. Таный башларlar дип. Юк, белмим. Алай килеп әйткәннәре булгалады. Теге син аралашма, мин аларны да белә идем, мин алар белән аралашмый идем. Алар менә шулай килеп, исәнләшеп, шулай дип китәләр иде. Теге бер дә белмәгән кешеләр түгел инде. Yok, vakit ne tanıgandan çizesin deyin değil mi? Şu karab turları seyir bulup diyorlar. Tanışalar idi. Tanışalar. Ay, motor bulma tanışalar indi. İyi. Tek, bizim evde vakit var. Şu an sizin sıramız bitti. Şimdi oturasın mı? Kurayasın mı? İyi. Yani üzüm bir şey kırmak şeydi. Bizning programlar rahmat. Barısı da kim bizning Instagram'da bugün o'zining bitlarında bizni belgilab qo'ydi. Bizga rahmat. Biz ishsiz bizning uchun ko'ngillar. Biz ulgurmaymiz kontent tasarg'asiz bizning uchun. Nechuk ulgurmaymiz biz уже 10 soat 49 minut Instagram'ga deganlar. Men hozir chiqib qo'ysam yo'qmi ekan? Ko'riklayapmi? Ayda.
Bir erişin öne hazır Nazlıgül özünün koydu yazıp koydu Instagram'a. O munda tur efirinde 2 tur efir bizden. Hamın iman düşürmese min kişi bulmadı. Munda öyle хороший kişileri yok. Munda da tur efir. Kirgenlerge selam, munda da qızlarga selam. Öne biz bunda kızlar bilen, Tuatar kızları bilen. Selam. İkisi de Tuatar kızlar konkursunda Xalqaro baygida qatnashgan edik biz. Selam barımız bana selam. Biznikinden de Münevit. Selam barımız bana selam. Biz hazır mında barımızda etiptiminde en uzun Tuatar tilindagi bo'lgan tur efirda o'tiramiz. Nazlıgül bizning so'nggi qo'noq, bizning so'nggi qo'noq bo'lib chiqdi, so'nggi qo'noq. Mana biz endi 11 soat bo'yi qo'noqlar qarshilamiz. Birsinden birsi Saturn. birsinden birsi matur, birsinden birsi o'ngan. Ham biz munda ko'p kishilardan so'radik endi. So'nggi kinoni qaysi kinoni sen qarading? Ime ham o'shadimi? Kino teatrga kirishmisingmi? Maleficenta'ga borib keldik biz do'st qizim bilan ayyam shul kino so'nggi ko'rgan bo'ldi. Kinolar qo'rg'at tilak bor, qo'y birovlarni qo'rinda men narsadir ishlaganda televizor yo'q bitindi. Uni yig'ishtirganda meni qo'shib qo'yasan brandy romantichniy film. Shuni qo'yasan, qo'raysizmi, qo'ramaysizmi? Telefon bo'lib turaydi. Ablay qo'ragan. Unda Tutar tilinde rahmat sizga. Хорошего вечера, Наталья. Xayrli kish. Хайрлик, еще спасибо, тут продолжаем с новыми знаниями. Привет, YouTube. И Instagram. И Instagram. Здравствуйте. Можете меня. Biz isigizga tushiramiz, biz baklajan antikafasida. Ham mana shunday bunda administratorlar ishlaydi baklajan kafasida. Угадали, Минрил, администратор баклажана. Yani baklajan кепкасында. Бу значок выдают только самым эйбет администраторам. В общем, учите татарский, не будьте как я. Спасибо, всего хорошего. Mana shunday da misklar bo'lib ola ekan. Tur efirlarda. Shuni bilan tur efirda endi montaj olmaysan. Nechik bor shunday ko'rsatasiz. Endi shu. Kino Mana filmlar Zoe degan kino ko'raman. Zoya? Anda o'ynaymi оскароносный актриса shu o'ynaymalanda. Endi. Durustmikan u? Endi Мой парень Leonardo психопат degan kinoda o'ynadi u. Голодные игры o'ynadi. Nima ismi? Ну, men anda kinolar, kстати, men sen aytasan hozir iste. Anda kinolar ko'ragan bor bo'lay. Bo'lay kinolar ko'rib o'tirgan shoqlarda bor endi. Nasirak. Raysa kitobga o'qishib, mana biz sirimiz kishilardan bunda adabiyotdan yiroq bo'lgan kishiga nima kitobdan boshqarga kengаш etadigan. Tatar tilida bo'lsa yaxshiroq bo'ladi. Mende kitoblar, men tatar tilidan o'xshashadilar. Yaratgan kitob. Anarsan g'oyoz. Chunki u tabiblar tilida. Chunki. Ana shuna tug'ila, anda mahabbat. Anda shunday. Qora topshirgan xatlarni bir kishi aytmaydi. Bu Topshirgan xatlarni o'qigan bor, bitinda shunday nada jig'i o'qidim. Aning bo'yicha qo'yilgan spektakllar bor edi. Kino tushirdilar. Biz ikkinchi otnaga aytayindir. Keyin Qozonga qilamiz. Biz teatrga o'xshaymiz. Nima spektakl qilamiz? Ana qo'raga kerak biletlarni olib oldi. Bizning zigalov rus tilida nima deydi? Chunki bizni izlab topish uchun izlab topirga yengilroq bo'lsin uchun biz uni rus tilida yozdik. İbrahimov tuğul Absalam. Oy g'afu etigiz. Absalam. Anlarsın benim isimni Musag'id Habibullinning Ilishga o'lim yo'q degan kitobini o'qiganda Nazlıgül ismini o'qib qolgan. Ham
Meni shuning uchun nozligim. Meni Bu kitobni Tomirlari. shin durustini aytaman, u kitobni men bir necha topqir o'qiy boshladim. O'qisi kelmayman, meni bilasi keladi u nozligim. Nendek ekan, ani meni nega shulay ism qo'shgan ekan, nega bo'lib ko'rasi kelganmikan deb bilasim keladi, lekin men uni necha topqir o'qiy boshlayman-da, o'qib bitira olmayman, chunki u og'ir tilda endi unda men andağı sizlarni bilmayman. O'qiy boshlaganda bu narsani anlatdi, buni deysiz deb kelaydim, men uni o'qib bitirmadim. Qizg'anchiq bor, shu Qur'on keladi. Aysa aytmadim, men opam bo'lgan emda kunduz. Feride ismini narsaga ifade qilgan ekan. Men o'qidim, Karolevskiyni o'qidim, albatta maktabda o'qigan. Qaytgan sayin avulga, yil sayin shu kitobni o'qib yurasiz. Nisa 21 o'qigan yo'q kitobni. Andarsani seriali chiqdi. Serialni yaratib indi. Eskisini qaragani yo'q. Yomasi turetskiy, anda Eskisini qaradim, shunday motor aktyorlar. Ham bizda eskitkish motor deb yozdilar bizga. Siz Dinar rahmat suyunib ko'kshalxonlar. Bizda mana sening bilan endi 1 soat vaqt o'zib ketdi. Shunaqami sekundda o'zida ketdingmi? Sezilmadi. Meniki ders kelmadi. Ders kelmay hamon shular сөйләшәсеңнән kelib turasiz. Yo'q, so'rovlar bo'lsa, do'stlar, so'rovlar qilib komplimentlar uchun bek zo'r rahmat. Ularda bek kerak. Qizlarga komplimentlar kerak, chunki biz shulay shishirata boshlaymiz. Kompliment etsalar bizga u su kerak. Sizga rahmat aytasim keladi, meni shunday chaqirganingiz uchun. Meni unda ko'p kishilar ko'radi. Bu bek qiziqli, kerakli. Mening ko'ngillarim ko'tarilib ketdi. Shinba kunini biz unda kelib, kechki vaqtda men uyda o'tirar edim narsa bola boshab. Men bola boshladim-da keyin sizni Boshab bo'lgandan keyin. Mana shu. Sizga o'ngishlar tilayman. Shuni aytib, men вообще boshlaganda shulay deb boshladim edi. Sizni ko'rib yo'qolib qoldim. Sizni qorayman. Sizga rahmat. Sizning yo'qoliqlaringizni tinglab boraman. Qiziqli. Birinchi topib ko'rganda narsa tushunar endi bular deb ular aytganlar shundayda. Narsa qiziq, sizni kutib olam, qo'radim, sizning storieslarni qo'radim-da, kirib ko'rib kerak, ularning yangi publikatsiyalar chiqqan, shulay deb kirib ko'radim. Rahmat. Bu bizning Aynur endi bizning xonandirishi o'qishi bo'ldi. Aynur bu topshiriqqa аңада мин рахмет. Монтажлап отыра ул безне, армый талмый иң авыры безнең шул тие бутырының бер ул бер авырлыгы юк. Без 2-3 сәгатьтән сөйләп утырабыз да китәбез, ул кала. 8-10 сәгать безне монтажлап утыра. Безгә карап утыра ул безнең. Шуңа күрә менә монда Настагөлнең подписчиклары безне караса, белегез, Татар Тел дип аталган шундый шоу бар YouTube'та. Кирип карагыз, без анда яңалыклар укыйбыз. Аларның турында аралашабыз, алсы белән фикер йөртәбез. Сез риза булмаска мөмкинсез, һәм безне якында булырга мөмкинсез. Һәм мин анда бик күп көләм. Юк, гомумән алсы көләм. Минем өчен ничектер Юк, кеше эмоция бирә икән. Кемгәдер ошамый, ул бит төрлечә булырга мөмкин. Кемгә ошамый, шул карамый. Авырлыгы юк икән. Кем эшләмий, шул ошамый. YouTube синдереп кую, бик авыр түгел икән. Ошамый икән, синдереп куясың. Мәкалә дигәннән, әнинең курсовое диплом эше мәкаләләр булган икән, фразеологизмнар. Бер мен инде өйрәнгәннәр, әни укып бетергәндә өйрәнгән кешеләр инде. Сөйләшә башладык тәтиммен, көне буе мәкаләне әйтешәбез ди. Ул менә эшне, ул шулай уже башка бергән. Шуңа беләсез кисә, кызык бит ул шулай сөйләшергә. Күңелле. Тел байлыгын арттырып җибәрә, андый белән белсәң. Аларны билгеле кирәк. Сүзләрдә бетеп торды. Ярый, бик тәбәккәт назлыгыл. Шулай аралашып торыйк, бергә булыйк, бер-беребезгә лайк куеп яшик. Лайклар кирәк, лайк ясый кирәк. Мин сезгә сторieска язып җибәрәлмен, кызларның аккаунтларын.
Рахмат Бузурайга. Әлбәттә. Ясала аласыз, анасың безнең аккаунтларда сылтамалар бар, ол сылтамаларны аша алсагыз, анда да бик күп мәгълүмат бар. Шуны дип әйтәм. Рахмат Бузурайга. Сиңа бака түгел бака, абыйга бака. Сіз қалыңыз әлі. Безнең бер саатмы? Кілу түгіл деп yazған біздің танышыбыз Камил нәрсе бар, кілу түгіл. Кілу түгіл ржау юы дейсіз. Күлеміне ол, ржая бит ол деймін. Ярар, рахмат сезгә. Ярар, исән сау. Хәерле кичләр. Рахмәт сиңа да. Сезгә дә хәерле кичләр. Саулыгыз. Biz хәзер инде соңгы сәгатьне Алсу белән бергәләшеп, икәүгә инде резюмировать итеп, ниндидер бер нәтиҗәгә килергә тиешбез инде. Бу турыдан соң. Әлбәттә. Син Бик нәтиҗәсез. Әйдә мин сиңа блиц сораулар бирим әле. Ул блиц Мин сораулар көтелмәгән. яңа булмыймы? Соң гел шул буламы? Ничектер гел шул бөтен кунакларга да гел бер шул сорау. Әйдә, синең өчен башкалар бар. Әйдә. Belki şu da olsa, no, başkalar olsa da onda. Min de öyle tapsın sen тоже бирмен. Sen yılt kirene bu broşkayım ya. Әйе, аны Төмән шәһәрендә яшәп килүче Римма Валеева ясый. Язып җибәрим аккаунтына. Әйе, bütün Instagram, YouTube уже синең бу брошканы карап кызыгып. Мин Риммага әйтәм, Римма безнең тур эфирне карарсың инде. Карамыйм ди. Әйтәм, дуслар карамый. Андый әйбере бар аның. Лейла. Әйе, сен. Озын чәчме, кыска чәчме? Озын чәч. Европамы, Монголиямы? Европа. Син бераз уйладың. Беләсең, сен уйладым, чөнки минем егетем ул Монголияны бик нык ярата. Егетем күчсә, мин күчерим дигән уй булды да минем туйда. Шуңа күрә мин шулай уйладым. Шуңа Монголияны ярата. Ул үзен ничектер менә татарларны ничә ярата ул. Менә мин элек монгол булган микән дигән шулай күңел тарта ди монголларга, татарларны. Ул бит Петербургта үскән егет име, шунда да беренче мәхәббәтем татар кызы иде ди. Анда да качты иде. Bu yazmış. Şiiriyet mi, dramaturgiya mı? Так, mesela kızık сорау, çünkü şiirlerini min yotlarga yaratам. Lekin kun sayın okub bitirmeyim мен аны. Dramaturgiyani kun sayın spektakllarni qararга әзер. Şuna görə менә dramaturgiyadır күбрәк. Алайса драматургия булгач, Камал театрымы, Качалов театрымы? Так, Камал театры булсын, Качаловның миңа ошый икенче карашы. Onun икенче төрле итеп эшли спектакльләрне, һәм аларның декорацияләре бик ошый. Аларның сәхнәләре дә шундый кызык. Ул эчкә кирип киткән. Бик күп урынлы Русиялар алар декорацияләрне миңа шуны сорашалар, шуны карап торырга яратам. Мин күп киноларда төшкән кеше. Шулай. Бу кайда була? Кытайда булганмы, Балида? Мәскәүдә мин массовка төштем берничә тапкыр. Һәм шуңа күрә миңа иң кызыгы киноларда да, спектакльләрдә төп рольне уйнамаган кешеләргә карау. Бу бик кызык. Мин аны гел карыйм, күзәтеп барам, чөнки аларга да ниндидер задачалар бирәләр. Ниндидер эш кушалар һәм алар шуны орта күренмәгән шәүләдә, Шуңа син аларга игътибарың зур. Әйе, мин җәлем алмыйсың. Юк, мин восхищаюсь. Шаккаты карап утырам. Алар бит шул кешеләрне күрми дә, белми дә, алар барыбер рәхәтләнеп уйнап утыралар. Аларның да бит үзләренең максатлары бар. Алар төп геройга ничектер ачылырга мөмкинчелек бирә. Әйе. Анысы мен спектакльләр, театрларда бик яратам. Ялгыш киткән моментларны тотып алырга. Анысы да кызык, чөнки аларның театр бит живой организм диләр инде. Һәм тир организм, димме? Ниндидер сәер моментлар булып киткән, яны сизеп алам. Тып басты. Фәниса бу яратам ди моментларны. Һәм ничек ул аннан чыга микән артист ул ситуациядән. Мәсәлән, бер тапкыр булды Пиковая дама Качаловский театрында актерның, баш геройның шатнап ятылды бокалы. Кулында тоткан киш, бер сәгать тотын эшләми. Шатнады да куйды. Ул бит шакка торды. Бу байтып җиде дә
Сеше өзі ол бара славut келу. Менде қолым көтерді официантқа забери, пожалуйста, дейді тачку. Ол ненде профессионал болуға керек. Бұл меніңше міне ол шықмады рөлінде. Рөлінен де Шықмады, ол боярин еді. Шампанский ішіп тұратын кіші еме. И официантны шоқытып алдып жіберді. Әміне 4-ші диварны сындырғанда андай спектакльлерін яратасыңыз? Камалда яратмайм. Нечектір шамында барын. Бар. Анда келіп шығып шоулары, анда жырны, білесің қойды. Шан бітмей санайын. Көптен түрлі қойсы спектакльда болдық мекен қатырылайын менде. Анда да геройларны кім екенін оңатыр үшін героине бай бұрылып, Bu әтәшмеген шектен. Анда да шамалым. Мен анчты сейір болып кетті. Мен критик түгіл. Ләкин өзім тамашашы боларақ әйте аламын енді. Мен ұшап жетмейін. Қазан кирмәні ме, Мәскәу кирмәні ме? Қазан кирмәні. Мәскәу кирмәні бүтінне яратмайм. Анда бик көп кіші. Анда әлі кірі үшін мінірге келчет үске. Мұнда да керек? Мұнда сезіз бітірмейін. Мұнда қысқа. Мұнда мұса жәлі жатқан енді құрмет еткен. Бірінші ел министрлығында Мәдениет министрлығында фольклор бөлігі бар е. Мен қазірде бардыр енді ол. Мен әлі кішілігенім Керменде. Шоқлы күнде ішке шой жүрді. Керменде столовайларда ашап, президент салаларында кіріп. Анда Шаймиев'ді көргенсің? Білесің бі, шын көңіл екенде Шаймиев'ні мен айтып ұзықпына кеткенін көрген бар, ора ашқаным жоқ. Фотомда yok benim Şenlik Bey'le ekkenim de Mirabay. Olaysa kelip gidelim. Sen Şenlik bilen uçraşsan ama nerse eğitirik? Onda endi sıqqan sözler ettir Şenlik Bey'in içinde şey çıkar. Ben de sıqqan sözler ettireyim. Kuşaqlap alığında aytib ketesim ki şundan da bizning qoidaga bik yoqqan kishi. Bizden bik hurmatli bir şeyimiz. Yerdem қолда сөзді шоң күре менің құрметім бек сұран. Біздің бек қызығай бір бар, ойда да біз шой бетінде юмористлар, әтейде, әнейде біздің шынды чувство юмора бек не тактичный деп етті. Әтей оқтан шырайынан болған күре, үге атасы біле ешеді бетінде әтей үстейік үге атасы білен. Лерон бабайны көп кіші білмеді шын әтейсіне енді әтейнен. Біздің бабайны көп кіші білмеді. Шон күре біз шынды шутка ойлап топтық, әтейнің әтейсі Шаймиев деп. Бик көп кіші сөйлеп, біз ана қызық бітім бізге қызық біз күлеміз. Білесің мен сен біздің 4 бөлмелі фатир. Шаймиев. Сөйлеп кіші шана шумайын. Кіші шана? Әні яғынан туғанлар да шана. Біз күлеміз. Әне телефонны біздің бірінші қойдылар, бізге бірінші кіші болып қойдылар. Қойны сізге керек. Машина алады, әрі біз деп кіші ұламайды, кіші шатып алады деген ұламайды. Вот. Қазір қонақ рөлінде Лейла міне әйі. Қазір оның асыда бола қонақ рөлінде. Блицна өткеді енді асы білен. Қазір әзірекіне блиц менің үшін. Асы шынды тестіралар ұяттаба екен. Мені бит 5 yıl оқыттар оның үшін. Журналистика. Дәулет шотына оқыдым бит мен. Сен бұшқа оқыдың, өшқа кірдіңін сен, е? Егеларны беріп, ол сеңа егеліктім не? Біздің Самар өлкәсі ол вақытта пилотный регионларының бірсі еді. Сені құрбан еткен Біздің құрбан еткен. Но нешіктір мен қиын деп аны еске түсірім, нешіктір қорыққан нелерді болмады вақытлар кірдік, яздық, шығып кеттік. Но нәрсесі қатырда, мен биология, нешіктір біз егі темасына көздеген. Мен биология білен литературны берген едім әдәбиетіні. Әдәбиетті дұрт әдәбиетіні Жоқ, енді понятиеда қойылды. Алар бір күнде еді. Һәм бүтін кіші литератураны бергенде мен биологияны берге кеттім, ә литератураны мен біздің мәктептен бірден бір оқушы едім, аны сайлаған кіші. Һәм аны резерв күнінде шаһардың әлләйінде шетіне бардық біз бір оқытушы білен. Мен бір өзім бар алмайм, мен бит оқушы. Әлі яш өсмір генә. Оқытушы шунда барып, мені 3 сағат, 2 сағат
Китеп утырдым. Sen test yazdın değil mi? Yok, анда ушулай үч өлүшү бар. Мен bilmeyeyim, мен bilmeyen kişi. Мен балаларым да мен Ирак дегенде. Иә. Соңғы сен сөйлесең. Беренче өлүшү анын тест өлүшү, аны хәзер алып аталар дип сүз дири. Чөнки тест ул гомумән Bilimini tekşirmeyi. тикшерми, анда просто сен сайлап аласың. Logika яктан инде сөйлөй аласың кабыл моментларын. Иә. Икенче өлүшүндө анда бир ике сүз белән җавап бирергә кирәк, өченче өлүштә инде анда эссе язасың. Биологиядан да сен. Биологиядан бер задача бирәләр. Мәсьәлә. Задача. Мәсьәлә. Мәсьәлә. Мәсьәлә ми? Hemen Kamil. Var isim var sizin. Elmira Elmira yazan nindi tesirler bugünkü efirden gitti. Neçe zaman yaşa bizge. Rahmet Elmira. Sen jurnalistikini bitirdin mələ. Nindi tesirler. Мен бик рәхәт булды. Bu bir күңелле, шыннан да күңелле үтә торган әйбер булып чыкты инде. Беренчедән туганнарымны күреп алдым. Кая күрергә әлдә. Вакыт дип күрергә туганнарны килеп киттеләр, аларга рәхмәт. Безнең менә кайлашуында әйбер бар. Нәрсә булса уйлап тапса беребез. Барыбыз да кушылабыз. Без бүтән гаилә белән берсе отка утырган икән, калган янына йөгереп бара. Şu an kreşinse yaxşı buldu. Nasıl qonaqlar da qızıq buldu. Siz şu yığılgan bizden qonaqlar. Мен ничектер һәрбер кунакка шундый сокланып карап отырдым. Дидем, кара ничек рәхәтләнеп татарча сөйләшәйме. Мин дә ахырда менә хәзер рәхәтләнеп сөйләшә башладым. Башта тормозить да башлады. Сула дәгәле бәбәрле сөйләштем дә хәзер уже булмаган сүзләрдә искә төшеп сөйләшергә рәхәтләнеп киттем. Миңа ошый бу әйберләр чөнки экспериментны да үткәрәм мин җиде көннәр сөйләшү. Нәрсә өчен эшлим мин? Чөнки минем тирәюндә 90% кишим урыс телендә сөйләшә. 50 дә рус теленә күчергән. Мәҗбүр булганга күрә мин теләсәм дә ошо телем черствеет. Черствеет, не шу черствеет сүзен. Акмый бу, менә сүзләрне оныта башлыйсың. Ана практика кирәк. Әйе, менә миндә хата табарга ярата инде. Мин хата табарга ярата. Мин хатасын күрәм, дөрес булган әйберен bilmem. Çünkü ben engi yazsam ya istiqa yazsam idim. Bu bir dürüst түгел. Benim adresin çıksın. Alır ben az bilirler. Mesela tamam. Bilmiyorsunuz mu o sözün sizin başka hatalar var. Vardır. Biz bir hatasız köre turan turu ifade etmedi. İyi. Bu en birinci Tatar dilinde bu zaten turu ifade. Resmi umumen sen hata izleysen men de tege ilim taqtalardan ilinme taqtalardan hata izlerge bik yaratam. Çünkü başka kişilerden gayip tabu hata izlew bik jеңил әйбер ул. Булып чыкты һәм ул шулай да диванный критики диләр бит инде. Алар бит инде вай диванда рәхәтләнеп утыручылар, син моны дөрес эшләмисең, син көләсең, син көлмисең дип утыручылар. Менә нәрсәдер эшләп җибәрү, нәрсәдер булдыру, эшне башлау кыен әйбер. Шуны так кемдер башлап җибәрә дәйме? Критика язасың да ул кеше мәсәлән тукты, я куркып калам. Хәзер менә асва көлмә дип яздылар име? Көлмәсен менә инде ул. Ну мин булдыра алмыйм. Лаву. Юк, шуннан да менә бу әйберләр дөньяда вакытында әйтәләр син матур көлмисең дип. Классташлар минем бик чөлө абьюз дип аталам инде, класс әйнеше абьюз дип. Минем абьюз бик көчле иде. Класста бик яратып бетермиләр инде. Буллинг. Аны суда хәтерләми, инде хәтерләми кайтып әйтмәмен инде. Кайтып әйтмәмен инде. Аю ашка әйткәләгән бар минем, бер ничә төр хәтерләми ул шуны. Мин көлми башладым. Көлгәндә бәкләп. Нишәгә көлдем. Әйе, шундый сәйгер мин көлгәндә икне көләдрим. Сикнеп тавышсыз. Бик узак юллар. Бер университетта укганда гына берилеп чыкты бу тавышмады. Әйе. Мин көлдергә ятам, көлгәндә баяна көлеп утыр. Тавышы юк. Нәрсә дигән? Мин эзләмим, мин теге сүз турында әйтәм. Оныттым нинди. Без дә оныттык. Ну ярар, үткән. Әгәр телисез икән 11 сәгатьне алга әйләндерәсез дә яңа баштан карый башлыйсыз. Ну нәрсә? Тагын шундый эфир үткәрәбезме? Әлбәттә, мен икенче эфирне инде 24 сәгать үткәрергә уйлыйм. Бәлки алмаш-тилмәштә булыр. Айнурны да чакырып, Айнурда инде тырышып матур итеп
алып барасы килянын көрүнүп тура. Отлыгып тура турган кишилер бар ишин. Айнур вообще ауыз тутырып татарча сөйлешти бүгүн. Оптурадын даже. Оптурады. Ул да биздин урушайны. Мен мында Казанга көчүп келдим ди. Татар тилин издеп, мында сөйлешкен киши жок татар тилинде. Мен үйрөнөсүм килген киши бит мен ди. Мында сөйлешкен киши жок. Мен де 90% урус тилинде сөйлөшөт. Ничек саклап калдырасың татар тилин? Сөйлешмесең. Ничек? Холайым ди Расим Касимов. 12 саат бу юлерлик түгелме? Вот осы жауап береді мен нәрсе ол юлерлик? 12 саат. Юлерлик. Дебилизм. Гомумән 12 сәгать ол юлерлик түгел, ол бары тик вакыт саны. Ничек юлерлик булырга мөмкин белмим. Әгәр дә сез безнең эфир турында сорау бирәсез икән, юк юлерлик түгел. Без менә бу сорауга инде беренче тапкыр җавап бирдек бүген. Бу үзенә бер кара вызов. Без инфоповод төсибез. Безнең турында, безнең оешма турында күбрәк кешеләр сөйләсеннәр өчен, белсеннәр өчен беренче булырга кирәк, төрле әйберләрне беренче булып эшләргә кирәк. Бер кеше дә 12 сәгать буе туры эфир эшләгән кеше түгел. Менә ул без беренче. Менә Гагарин әле 45 минут бар. Не говори. 11 саат инде 11 саат бер кеше сөйләмәгән. Менә 11 саат инде алып барабыз туры эфирне. Шуңа күрә бу юлләрдә түгел, бу уйланылган. У нас был план, и мы его придерживались. Следующий Немурсов, вот менә бу план буенча барабыз. Менә 12-тан 45 минут безне тыңлагыз, сөйләргә әзер. Сорауларыгыз булса, языгыз, чөнки мен күрәм дә 13 кеше бар. Бәлки Алсуга да сорауларыгыз бардыр. Менә Алсу син үзеңдә Казанда кайсы урамны яратасың икән, кайсы җирне күрәсең? Минем яраткан җир бар Казанда, ул Летской бакчасы. Ул бер яктан аның Горький урамы, икенче яктан Мөштәри урамы. Шундый тыныч кына урын, ни өчендер мин шундый яратам аны. Мин анда җәй көне килеп китап укып утырам. Шуңа син иреңдә юк. Син кая барыр? Элек мин Казан Кирмәндә, анда бит ширкә бар. Менә шул ширкә артына барсаң, бик матур панорама шулай. Ләкин хәзер ул миңа бик ошап бетми. Аны күп кеше белеп алды. Анысы да бар, һәм теге ярда бик күп яңа йортлар барлыкка килде, бөтен матурлыкны каплады. Агач безне яраткан инде. Ниләр бакчасы. Шулар. Ул бинаны мин гомумән яратмыйм. Ләкин менә Казан, менә кемдер бүген әйтте, безнең кунакларның берсе, Казан гомумән ул төрле. Мәсәлән, татар мөхитенә шуңасын килә икән, син татар бистәсенә барасың. Нидер рус мөхитенә шуңасын килә икән, Азатлык мәйданы, Карл Маркс урамына барсаң, анда бик СССР белән Русланы биреп була. Түгелендә, юк, конструктивизм күп бит анда. Майданда, менә Карл Маркс урамы буенча барсаң, Зур Кызыл урамы, ул якларында бик яратам. Анда кеше юк, анда ФСБ гына. ФСБны урагыза халык шуңа кирәндә кеше. Анда бик матур монастырь бар име. Шу монастырьга кирсәң, аларның пекарнясы бар. Аны күп кеше белми, кирип ашыйсың, мин шуны дидем. 20 сумлык пирожкилар, алма пирожкилар. Бәлки ул Казанская Богоматерь. Шул. Хәзер анда яңа ширкә төзелә. Әйме? Сындар мөмкин. Менә аларда алма пирогы бик тәмле пирожкилар шундый кичәне. Кебек тормый. Мин ярмалар ржаная мука чукламкен. Ржаная мука камин. Эдегез кушылыгыз. Һәм гомумән мин Казанны яратып бетермим. Яратып бетермисең? Теге синең бөтен мәхәббәтең икенче шәһәрләрдә кала да, йөрәгең син 49 шәһәрдә булган кеше, Рәсәйнең 49 шәһәрендә алсы булып. Ләкин нинди шәһәргә барсам да, кайтканда Аллаһка шөкер Казанда яшим дип кайтам мин. Әйе. Казан барбы яхшырак? Казан яхшырак, Казанда Казанны карап алалар, аның хуҗасы әйбәт. Монда акча бар. Һәм монда яшәү комфорты, монда яшәү комфорты бар. Әйе. Русиянең күп шәһәрләре каралмаган, урамнарда чүп, утлар янмаган, шундый зәгыйфь кенә шәһәрләр. Әйе, анысы да бар. Кызганычка каршы. Менә монда Алсу да яза, аннан соң Эльмира да булдырас кызлар дип, бик кызык булды, бик хәтләнеп карыйм дип язалар.
Рәхмәт. Фәринди Расим әлегә ачтым YouTube-ны ди. Әйе, саклап калырга тырышырбыз. Белмим, беренче тапкыр булганга күрә 12 сәгатьне саклап калдырам икән YouTube без аны белербез. Әйе. Бергә безнең белән экспериментасыз. Тагын нәрсәләр? Карабудай андай карабудай булмый ул. Карабудай ул бит гречка. Орыш дигән, орыш дигән. Орыш. Рәхмәт. Канал башланганда күнекмәгән идем. Кимгә аны? Сиңа? Таман сәрсескигә. Менә егетләр дигәннән. Сиңа егетләрнең нинди төслесе шул? Зәңгәр, яшел. Кара чәчлеме, сары чәчлеме? Буансы мөхим. Сорона. Нәрсә мөхимсән? Нәрсә мөхим? Гомумән, менә улгая барган сайын. Булачак иремә бер генә критерий калды. Ул исән сау. Тәмрин диюкмы? Бардыр инде алар. Миңа төс кыяфәте бик теге мөхим түгел, чөнки кеше белән сиңа рәхәт икән, миңа синең белән рәхәт. Һәм синең чәч төсеңме, күз төсеңме гомумән мөхим түгел. Менә барбыр, мен син тикене карыйсың да инде. Брэд Питт кашаган булса, дип нештең. Миңа актерларга килгәндә, миңа Олег Меньшиков ошый. Олег Меньшиков ул бит инде карт. Аның яшәгы да булган иде. Яшьләкләр дип булсаң, яшьләкләрдән. Keanu Reeves түгел. Keanu Reeves чөнки ул Keanu Reeves. Юк, мен анда юк. Элек бар иде ул. Теге менә шундыйрак булса. Ансы мөхим түгел икән дип аңладым мин. Кыяфәт бөтенләй кирәк. Менә характерда нинди яклары булуы кирәк сиңа? Юмор хисе булырга тиеш. Күлдерә белсә? Шака-шака күрсә? Бу бәхет. Мен бик күп көләм, ләкин мине көлдерүе бик кыен. Сен кекре бармак күрсәтсәң дә көләсең бит инде син. Син күрсәтсәң көләм. Чөнки синең мәзәкләрең тупас түгел. Тупас һәм надан түгел. Чөнки синең юмор хисең бар. Мин адамна мин егетем, Костя, шуның өчен генә яратам сине дип әйтә. Чөнки син бит мине көлдерә аласың. Анда юморны көлдерергә бик авыр. Ләкин мин аны көлдерә алам. Так, Расим язамында. Кянди бер әби белән эшләшә башлаган дип ишеттем әле бүген. Ул үзе дә бик яшь кыз түгел. Беренчедән, бу эйджизм. Тәбрис. Яңа сүз өйрәндек бүген тәбрис безгә итте эйджизм икән бу. Икенчедән, ул хатынга 46 яшь кенә Keanu Reeves кайда dur. Просто Keanu Reeves үзенең душасын саткан. Шакра ул бер картаймый. Ул бар картайган. Юк, картайган бер кыяфәт фотографияләре бар. Әйе. Шуңа аны әлбәттә картайгандыр. Ул әби түгел. Ул нәшишенне буямый. Шуңа ул кем актрисамы? Юк, ул художница. Художница вообще. Әйе. Расим түгел, Расим. Расим. Монда бит шулай язылган, безнең кириллица булганга күрә авыррак укыла. Латинца булдырасыбыз килә инде безнең Айнурның. Юк, татар ниләре хәрефләрен кулланса, ул латинча, аңлашылды. Ну, латинец темасы ул шундый бик четерекле тема. Аны без Айнур белән сөйләшкәнбез бар. Нәрсә булып чыкты инде латинца күчәсе килгән иде беренче ел элек. Бәлки хәтерлисездер. Аның битен китаплары да чыккан, битен законнары да чыккан. Сүзләре дә элек торады ул. Команда элек торады беренче. Бискалар итеп ишәрләр инде, димме? Сөйләшә алмадылар бит безнең галимнәр. Ничек итеп дөрес итеп язарга? Беренче хәрефне ул төп сәбәп түгелме? Төп сәбәп Мәскәү. Юк. Менә уже кулкый бетергәннәр. Аны спорлаша башладылар галимнәр. Спорлаша, Мәскәүгә барып сыйык дип уялдылар алар. Мәскәү барда кирәк түгел. Нахрын дип тә куйды. Ник төшнең башкортларга нитмәделәр, рөхсәт итмәделәр. Шуңа китте инде без бит беренче. Безгә өшетмәшне алган итсеннәр инде. Ну, Путинның җавабы, аны ул бик матур җавап бирә. Аны политик инде. Политик дус җавап бирә. Шуны матур. Без нойрамыз, без бер дәүләт, бер ил. Ну, аның позициясын да аңлап була. Әйе.
ничек инде бер регионда латин хәрефләрен кулланалар, ә башка регионнарда кириллица хәрефләрен кулланалар. Ансы да бик дөрес түгел. Ләкин Кеше бутау. бездә федераль дәүләт, унитар дәүләт түгел һәм ниндидер юлларын да табып була иде дип Шуңкы Айнурның башына килгән икән бундай уйлап бетерер, ала берсә нәрсәләр чыгарга тиеш. Чөнки якын арада илебездә президент татар кешесе булачак. Кем соң? Кем? Сез беләсезме? Әйе. Без дә беләбез. Кем соң? Айнур. Айнур Ахметова. Тавыш бирегез. Менә. Аңа каршы килә, аны әйтеп биттегә, каршы килә. Менә. Тагын бер соравым бар исәңә, менә китапка турында сорадым инде. Кайсы китапны син әйтерең? Укырга кирәк. Менә 30 яшьлесең? 30 юк. 30 юк әле. 30 юк алсуга. Менә Алсуга, дигән. яшь кыз. Монда мин картплаш. Син әйткәнең бит. Мин хәтерем юк. Мин соннан минем бер авырум бар. Юк, яшьне түгел, китап турында. Син татар телендәге китап әйе, сорамакчы. татар телендә. Мин син әйткән идем. Там тапай. Мин уныттым. Юк, менә Әмирхан Фатиха Әмирханның хаяты дип әйттем. әйе, Фатиха Әмирханның хаятын дисеңме? Димәк, менә бу яшькә килеп җиткәчтен бердән бер китап, бу менә шул хаятны Нәрсә, мин укыганмы? Юк, менә син киңәш итәсең. Кем әле менә бер нәрсә укыганда телендә. 30 яшькә җитеп, мәсәлән, менә бу китапларны точно укырга кирәк дигән списогың бармы син? Юк. Юк. Минем иң яраткан китабым бар, ләкин ул рус теленә тәрҗемә ителгән Колумбия язучысы. Кем ул? Габриэль Гарсия Маркес. Иң яраткан язучыларның берсе. 100 лет одиночества. Иң яраткан әсәр, берничә тапкыр укып чыккан. Һәм гомумән Маркесның биографиясын укыйм мин хәзер. Менә Маркес белән Булгаков минем иң яраткан язучылар. Булгаковны сәчен яратасың. Башкаларга охшамаган булганны өчен яратам. Кайсы сәсен күбрәк ошый? Мастер Маргаритасымы, кайсысы? Записки Доктора. Әйе. Әйе, көчле, алыш. Инде шуны дискән. Һәм Морфий. Морфий да көчле, яста. Ну бит ул шуңа кергән. Юк, менә Морфий бит инде үзе укыткан. Әйе. Үзенең сүзләрендә язган. Белеп язганмын. Әйе, белеп язган. Бүтән ломкалар. Әйе. Рәсми әйтәмендә иде Урал дәүләте төзергә дә ирек бирмәделәр сволочлар. Усын мин үзем истәдем. Ну бирмәделәр инде. Әйе, аны нәрсә өчен хәсия. Әйе, менә безнең алсында минем дә шундый бер гадәтем бар. Булган әйберне без ничектер кайгыртып сөйли алмыйбыз. Безгә хәзер, менә хәзерге вазгыятьтә яшәргә кирәк һәм хәзерге вазгыятьтә нәрсәдер эшләргә кирәк. Менә 1552 елда безне басып алганнар иде дип шуннан китте дә инде. Үткән инде басып алганнар әйе, ну ансы да үтте, советлар чоры да үтте, без менә башкача дөньяда яшибез һәм аңа ничектер җайлашырга кирәк һәм алда нәрсә буласын уйларга кирәк. Әйе, дөрес. Аннан соң тагын син сүз килгән әле. Синең бармы менә хәзерге вакытта герой дигән кеше? Менә кемне син герой дип атарың? Элек бит инде кем булган ул? Менә Павлик Морозов сынанрак. Юк, Павлик Морозов әйтмим, мәсәлән Гагаринны бик каты яратканнар. Жук. Мин Гагаринны бик каты яратам. Хәзерге вакытта. Минем исән сау булган. Минем телефонда менә Гагарин. Гагарин, я вас люблю. Гагарин һәм Королёв минем өчен гомумән дидер. Фантастик кешеләр инде. Әйе. Хәзер яшәүчеләр арасында әйе, менә күп берничә ел элек мин Бодров диярем. Бодров тугры. Әйе. Менә хәзер кемгә карап менә ул Оксимиронмы? Моргенштерн. Асым кем соң? Шундый шешаның монда татуировкасы бар. Минем бер туган апам баласы тыңлыш. Юк, менә кем менә ул безнең хәзер герой нашего времени дип әйтәләр, герой нашего времени кем? Бәлки менә безнең милләттән. Юк, менә бөтенләй менә кемгә карап менә. Бәлки менә безнең бөтен проблемалар да шуннандыр. Безнең ниндидер символ юк. Шуңа изе юк. Әйе, кемгә сыкланып менә ул менә шулай эшләде, аны кебек буласым килә дигән яшәүче менә бер символ булырга тип инде. Сорау. Әйе, мен Цойны бик каты яратам. Мин Цойның нинди дә булса җырын
любой жерден Жерде башлалат. Сенің бар мısın андай кіші? Менің жоқ, менің жоқ. Мен бірінші елік Бодров деп айтсам, Бодров өліп кетті. Аның дуть. Жоқ, герой түгіліне. Сіздің бар ма герой наше время деген бұл сөзге, образға кім леге ола? Belki siz bilesiniz. Немцов, лекин ол да өліп кетті. Немцов. Ne? Gördünüz mü? Belki gör nаше время bunlara yaramıydı. Onlar çıktı өлелер. Точно Немцов. Вот. Немцов мен ешіктір, сен аны сөйлеген мен ешіктір политик боларақ та түгіл, ирад боларақ недер аның Харизмасы саңашыды. Есіңіз Мен енді 6 ел нәрсе оқанымны тіркеп барам, бұл ел майында ғына татаршаны башладым. Яқшы, яқшы. Сіз заманша татар әдебиетінен кімдеріне оқырға тәқдим ете аласыз? Ләбип. Шуннан башлап списогына біздің список. Менға теге елні Лейла Ләбип абының кітабын біле кеткен. Дұрысын еткенде мен аны жеңді. Ол орыс тілінде. Мен анда ғұмымен Ләбип абыны сезінеймін. Lakin o tercümenin eti uzatıyla bir şekilde kimdir Leyla Gür'ün tercüme etmeli deyip tercüme etmeyi. Yani bir tanışı var, birinci tanışı var. Tercüme alarga berip, indi okşatılıp tercüme ettirdirdi. Çünkü kurslarga da nişiktir Tatar edebiyatın jetkilesi kelgende şuna göre. İyi ansı da kerek. Zamancha edebiyetten men şairlerimni okuyayım. Şairlerden menga Bulat İbrahim şi, Yıldız şi menga. Nisbet sen Yıldız mı? Yıldız mı? O nindi sözler şıgara. Mesela nesesi menga oşap jitmi. Yıldızga bizden de sizden şaşıraqbız. Bizim tapşırıda, dıka tapşırığında belki şunda da aytırmın. Tuqay aytken bulğanınday birine. Неше biz оғырлатабыз біздің тілімізді, біздің бүйтті оқыға кіші оқыға тиешті бейді, оқып аңларға тиешті деп әйтіп, форсы ғарап сөздерін алып ташлай башлайды өз шағырларынан. Тұқай жинайтты тіліні. Жұлдызның міне шағырларын оқи башласам, ән тәжім етіп берелі деп сүрілер кішілер мыңа. Өзілер, мен тәжім ете башлашын, аңа сөзділік керек. Һәм шул яғы білән дә ұшый, мен өзіме яңа сөздер ашам. Шу яғышы. Һәм аның рифмасы ничектер, қызық. Ол ничектер сөздерін таба, мен қызықлы рифмаларын яратам. Теге бардым, отырдым, йөгердем деген рифманы яратмаймын, нидер қызықлы сөздерін таба. Сен кімдерін оқисың? Мен оқымаймын. Бітімде дерлік китапларына мен көбірек Инстаграмда сәчтерлерден көре мен блоглар оқимын. Татар тіліндегі блоглар оқисың? Татар тілінде блогларны оқуға яратым. Мен бірден бір күнін оқимын. Татар тілінде ол Әтияни, Айсу, оларның блогларын оқып барға яратам. Міне. Бұлай, Булат кім ол дейді? Булат Ибрахим. Еш язушы. Еш язушы. Аның 2 жиынтығы шықты енді. Ол қазір конгресста эшлей. Бүтін татар конгрессінде. Аның бик шәп интервью шыққан дейді. Сынтат.ру сайтында Булат Ибрахим деп жазсаңыз, ол шыға. Балық тілі деген, міне деген шиғыр бар. Бұлай таған кім барсың біздің қазіргі уақытта? Біз яратым оқымасақ та, кімдер бар таған? Біздің заманда қазір көбірек шағирлер ижатты. Ол ғұммен әдәбиетте шундай шырлар бар. Недедір перестроечный вақыт болса еме, көбірек шағирлер. Чөнки шигырь формасында үзеңнең сизитеп җиткерергә кирәк. Үзеңнең фикерен тизрәк җиткерәсең халык. Анарсын бераз җайлангач, теге майлангач вакытлар прозаиклар чыга. Анарсын прозаиклардан соң драматурглар. Назифа Кадырова, Мәдинә Маликова дип тә монда стильләр. Мин укыган юк, мин синең күрәм күп очракта хатын-кызларда яза башладылар. Ликте язганнардыр инде алар. Аларның исемнәре яш чыкмыйдыр. Хәзер мин күрәм, алар язалар, мин ара язалар. Мин әнигә аларның китапларын алып кайтам. Гомумән минем әбием ул 3 классна укыган. Ул шундый укырга ярата. Алар аңа да менә журналлар алып кайтам, китаплар алып кайтам, шундый укырга ярата. 3 класс белем булмай булса. Менә бит. Анда безнең укырга вакыт булмагандыр инде. Авыл кешесенә
Тиздек. Аның Бала кара. мен менә әлегә минем башка шундый фикер килде. Мин аны аңладым, әйме. Ни өчен безнең әбиебез мәктәпкә йөрмәгән? Чөнки аның аягына киергә аяк кием булмаган. Нәсел күзалларын китерәсеңме? Ни чаклы ул хәлсезлек балаңа аяк киеме дә ала алмыйсың. Акчаң юк. Мин аны элек аңламыйдым. Әйе йөрмәгән, аягына киргән. Аягына киергә булмаган. Юан да фикер булмый дәрескә, име? Ну, кыш көне ничек йөрисең? Ул җәй сентябрь башында йөргән ул. Аннарсын кар яткач инде ноябрьләрдә Бара инде. Әйе, карады. Шунысы да бар. Мин әнинең авылында 3 көнне йорт. Буларда мектептә булмаган, мәктәптә булмаган. Алар хәдистә 5 километр икенче авылга барганнар инде. Кышында автобуста кышын барабыз, күз генә йөз күренми барасың шунда. Дәрес дип уйлап кара, дәрес дип барасың уракка. Кытышкыш. Анда ул авылда да бүтән класс җыелмый, бер класска бала җитмей. Шуңа 3 класс одновременно. Алсу телеграммагызда построчный юлга юл тәрҗемәләр бар. Шуннан тора. Шигырь җырларны тулысынча тәрҗемә иткәнегез бармы? Бар, әйе. Ни өчен мин построчный ясыйм? Чөнки бу каналның мәгънәсе татар телен камил белмәгән кешеләр шулай үзенә яңа сүз тезмәләр, яңа сүзләр лексиконнарына кертсеннәр өчен дип эшләнгән канал. Шигъри түгел инде. Юк, бу әдәби тәрҗемә түгел, бу чыннан да построчный тәрҗемә. Әдәби тәрҗемәгә килсәк, бар иде бугай, яшьрәк чакта. Хәзер мин күбрәк Адель белән айнырга. Аңа да илһам кирәк бит, шулай итеп дөрес итеп. Аңа илһам бик кирәк түгел, чөнки син инде кеше аның язган, аның идеясы бар ул шигырьне. Аңа сүзләр генә табасың. Әйе. Синонимнар белән бергә сүзләр генә табасың. Андый бергә сәләтле түгел. Түзмәктә җитми. Үзем язарга яратам. Инде күне язсам постлар язам. Янып китәм дә тиз генә. Ничек шулай. Шигырьгә бөтенләй сәләтем юк. Айсуда әти дә яза, инде яза алам, утыртып куйсаң әйне, әни дә бер поэма язып куя ала. Мин бер рифмым да юк. Димәк, синең балаларың язачак. Бәлки. Балаларны тудыра калды. Синдә табигать ял иткән. Юк, мен семейный без родные решили, мин өзümне шунда кертәдем инде. Мин бер сәгатендә юк. Менә уник сәгать. Шулай да син югалып калмагансың. Бит гыша булмады. Бер мәл мин теге аздым. Подростковый период диләр инде менә таңлаусыз булдым, бик авыр булды инде. Үзем уялчан, урамда сүз дә әйтә алмыйм, кибеткә керә алмыйм, сатып алырга туз да сатып алмыйм. Сөйләшәм кеше. Супермаркетлар булмаган. Әни белән инде мин авыз тутырып, сүгенеп, кашы сүзләр әйтеп инде, менә шулай итеп язган ашаган кеше мин. Анысы ничек үзгәреп китте, мин 18 яшьтән аерым яшим әтәнидән. Шуннан бирле бергә яшәмәгәннән бирле ничектер генә тынычланып, ничектер протест не бар, алар шундый дөрес гаилә. Менә шунда шундый бер бар флёр бар. Суда биштеге укыган, теге музыкаль мәктәп, аннан соң кызыл дипломнар. Битне бер дөрес инде. Мин нәгә Сен кысалардан чыгарга кирәк. Әйе, мин чиктем. Мен ашны шундый түгел дип әйткәчтем, мен сен шулай әйтәләр инде. Ну, миңа әнидә дә түгел, менә укучылар шулай әйткәчтем, шулай җыелгандыр, мин кешегә әйтә алмыйм аны. Кайтып койдыга әйткәнмен дим, шулай чыккан дим, шуңа күрә. Менә хәзер генә нидә, менә бик үзгәрдем, кызым сине хәшмәт тыныч. Наконец-то сөйләшеп була, мин сөйләшеп булмый мин белән. Сез талашкадыр язмайсыз ул. Бик нык. Безне 10 минутка да калдырып булмайды бер бүлмәдә. Сугышы бетәләр. Куанга батып, әти инде күбрәк мине батып, менә өстәп барам, әти безне көчле кеше. Батып өстәп барам икенче бүлмәгә. Ойрадыр безне, безне бары тик апаның балалары менә шул якынлаштырды. Балалар тугаштым, беренче бала тугаштым, ничек шуннан китте ул аралашу. Хәзер без инде якын дуслар дип әйтсәм була.
Менә шул сезгә ошый утырган гадәти булмаган дрифтларга. Cümlesini devam etti bu ay. Kamil. Söyle пожалуйста. Шигырь җырларын тулысынча тәрҗемә иткәнегез бармы? Менә шул сезгә ошый торган гадәти булу. Юк, менә шуңа минем сәләтем юк. Гади булган рифмаларга мин язалам. Фигыльне фигыльгә рифмага китәм. Бар да килде китте. Ә моңа бит инде аерым бер сәләт кирәк, аерым тел байлыгы кирәк. Чын дөресен әйткәндә, миңа тел байлыгы җитми. Ну, тел байлыгы дип менә бу инде сүзлекне ачасың да. Хәрфеннән башлап киттең яна. Юк, тел байлыгын киңәйтү бик җайлайдыр. Татар телендә китаплар укыйсың, сыйфатлы китаплар. Татар журналистикасын лучше укымаска. Хәзерге вакытта ул журналистика, татар теле журналистикасы түгел, бөтен журналистика үлеп бара дип уйлыйм мин. Юк, бөтен журналистика дип әйтмәсен. Кара, юк, интернетта гына дисең син. Интернетта, яра, интернетта гына калтырык, яра, астына тим. Юк, ул журналист ул интернетта язамы, газетада язамы. Юк, мен рәсмен сезгә әйләнде ул менә соңгы вакытта. Журналист үзенең ничектер фикерен әйтә башлады. Менә чыгара. Ана фикерен миңа кысту, син миңа мәгълүмат кенә бир. Мин фикерне үзем ясыйм килә. Менә әйтәм син фикер. Ул миңа ничектер шәйнәп биреп, миңа юл бирә фикергә. Юл миңа ансы дөрес түгел, аның өчен безнең беренче курста ук бик катарлылары, рушалары. Ансы дөрес түгел, син укучыга ким дигәндә ике төрле яклы фикерне күрсәтергә тиеш. Өчен дүртне күрсәтсәң инде ул. Хәзерге журналистика безнең копирайт һәм ревайтка әйләнә башлады. Чөнки масса мәгълүмат чаралары бик күп. Яңалыклар барсына да җитми. Тогры, без кем белән шүлгерә язырга? Ул язды калганнары аннан инде күчереп кенә утыра. Кем өлгерә дигәннән ул безнең Маш изданиесе. Маш киләләр. Молодцлар ялар. Иң беренче шулар. Йокламый, ашамый бугалар. Ну, аларның нидә сеть, аларның штатта түгел. Ну, һәрбер шәһәрдә инде аларның үз кешеләре бар. Зур күләм мәгълүмат чараларына килсәк, минемчә ул РИА Новости, менә шундый сыйфатлырак әйбер чыгара торган. Коммерсант. Укырлык инде. Коммерсантны укымый. Яңалыклар шунда карап. Мин бөтенләй диярлек яңалык карамыйм, укымыйм да. Минем үзем бер система бар, бәхетле басым кисә яңалыклар укымаска. Минем дә элек шундый система бар да, әйткән, мин Телеграмнан бөтен каналдан киттем. Чөнки мин яз көне Вячеслав Полунин белән интервью карадым. Вячеслав Полунин Асисей. Шундый шәп кеше, шундый җанлы интервью бирде ул. Ул шулай дип әйтә, мин яңалыкларны карамыйм. Алар минем өчен мөһим түгел, чөнки мин алар тудырган вазгыятны үзгәртә алмыйм. Әгәр дә мин үзгәртә торган вазгыят булса, ничек тә булса, ул яңалык миңа барып җитә. Мин шулай, миңа килеп җитә ул яңалык дип. Шуңа күрә миңа ул фикер шундый ошады. Һәм мин дә яңалыкларны укымый башладым. Әйтәм, кирәк булса, миңа барып җитә. Менә хәзер мин яңалыклар белән эшлим, шуңа күрә миңа анларны укырга туры. Побочка, эшенең побочкасы булып чыга. Һәм журналистлар шуны тузга язмаган яңалыклар яза. Мәсәлән, менә бу псиеме? Мәши, аэрофлоттагы мәши. Мәшине күрәләр. Кем генә язмады? Нәрсәсе бар инде? Ну, ана кешенең бит инде 14 милли булган инде. Ну, бит аны бик тынычлап кабул иткән. Ну, солдырлар ярый, все мәсәлән. Бит инфоповод. Инфоповод. Синең исемем шиклар. Электр алдылар. Анда ибергә бәйләм, мин капарым күп кешеләр Акбарста, мәсәлән, пиар, аңа карт эшләгәннәр шуны. Бит инде пиарның яхшы эше, алар тunda тоже гәҗиттәре чыктылар. Мин анда ибергә бәйләнергә яратмыйм. Бер каранда Дамир Юсупов теге герой эшен эшләгәч инде кыткарашты кешеләрне. Мин дә әйткәнем, түбәтәгә әйләп пожизненность түбәтәйдә менә бушка ашый ала дигән әйбер эшләгән ди. Кашамны монда кияү. Аның мәгънәсе дә шунда. Ситуативный маркетинг әлеге вакытта ул бик көчле әйбер һәм
Мен анда опять-таки экология боюнча акча шуннан да ибрен түгел, просто мен шунга ошоган ойлонгонлугу мен эйден сос эшлеген. Шуңа көне иккен мен. Так. 12 saat içinde ellerinde oşlamında dedim. Ey mira ha tüngü seans başlanacak. Bunda ha bütün mikrobi uçta oşturam şöyle. Eminikre. Nefis edebiyat kına yerden iteyin bu şartta. Bu til bayrağın. Yok sıra başı anın üstünde. Mesela o Kamil özet. Yok rahmet bu Kamil irteden biriyle 12 saat boyu bizden böyle karabıda bizim de iş geroy. Ne iki iman azında oturan Kamil. Вот. Сен ошаға пішіргенде ненде ошамаққа пішірер атасың өзің? Жеңіл. Тиіш пішірер тұрған. Несі соң, не, қойсы иңер? Стывай. Шоқыстыбын күтсен пішіресің ма? Жоқ, енді күтсен пішірмес. Хам яңарақына мен өзім үшін хычины деген ошамлық хычины. Мен қошанды бірінші елілік пішіріп қараған болдым, мен келіп шықмады. Аннарсы мен Кабардино-Балкарияға барып келгеш, қайтқаш. Үйрендің шындай ма? Жоқ, үйренмедім. Мен тәмін сездім. Менде бұларға тиіш екен мен ошап қарадым. Мен Мескеде ешеген кішейін деймі? Мескеде ешеп алдым. Шында бір 8 ай бойы мен 4 фатирда жиде Кабардино-Балкариядан ешеген қыздар бен ешеледі. Хәм алар иттігіне дейін, қачынайына ең сүр секреті ол сыр. Аларның сыры болмаса, ол бом шықпайды. Аларға нәміне түгерек сырға жібереді. Біз шында автобусының вокзалына барып, қыздармен тоши деп нәміне түгерек сырларының үшін зұрыялы. Ондасын аша тіререк. 8 қыз. Қәр ерте әшлері қачыны. Мен 8 килоға тозарып, қойттым күн сайын қачыны. Аны ішлеу бек жеңіл, анан қамыры да бек жеңіл, әлемді керек түгіліңі. Мойда қыздырасың, еме ұшыны мен машыз қыздырам. Ben moydayım. Şunu seslerim. Deyді Кабардино-Балкарияда болғанда да, олар майға прям yüzdіп салар. Прям yüzde olmaydı. Yüzde şöyle. Мен алай пішірмеймін, мен Құры мойды, құры табада. Hem міне бұл атнадағына өзіме бек жеңіл рецепт таптым, чечевица. Қызыл чечевица. Чечевицаның татаршасы бар ма? Мәржімәк. Ясмақ. Sen tübetede yer misin? Tübetede yasma başı var. Mine kızıl yasmaktan baş pişirdim. Hem nihayet onu kelip çıktı. Gımmen men aşarga pişirge yaratmayayım. Men aşar benim mine şunday sistemim var. Belki şu an burada senin yerin yoktur. Yok. Çünkü aşatırga kişi yok. Benim de yerinden komandir gitse aşıkta kalamam. Men şunday sistem meni barlıkka keldi endi 3-nji yıl bagay. Men aşarga kış gününe küz hem kış gününe pişirelim. Men mine noyabr başından gına pişire başladım. Mine aprel mayda orazaga kirgeçtin men aşarga pişirden to'xtadim. May, iyun, iyul, avgust, sentyabr gımmen pişirmedim ide aşarga erligine men nechikdir şulay mine 3-nji yılını şulay yaşadım. Мен ярдам, bu benim bir meditatsiya bulup шығайын bu benim için. Men aşağı pişirmesem, uzoq pişirmesem, men depressiyaga düşe başlayayım. Нервничать başlayayım, kostüme aytayın de, barıp kuxnyana barım soda pişir deyip indi, men jibere. Çünkü oňlayyn, men nервничать başlayayım eken, demek men ajitmeýän näseler demiş şunda. Rahatlanıp reseptler, kitaplar biletselerinde yaratam men şunda birerine Nechekdir men aktiv, koňuly ýata. Bloknotlar da bileteyim de, kostüme reseptlerini ýazyp alarga. Sen ýazasyn, rahatlanıp. Ýazmam, men bloknot bolar diýiş. Yani ýazmam, bloknot. Hem iň jеңil riziklardan men pişire turgan riziklardan okuşdum. Nime? Men başa komurunu alıp pişirdim diýerim. Men stalony şunday patlamly komurunu istep alam birlikde. Şunu bilen tizigine serşeýär. Olardan da işlem. Emine kış dili o gümmen jеңil. Gümmen tatar halgaçlary bek jеңil birler pişirirge. Gübedeyden kola. Gübedeyni yaratmam. Bizning ýaklarda pişireler. Mine gübedeyni yaratmam seger. Men yaratmam birinçiden ris bilen dügü bilen indi ne bitirilgen jileklerini yaratmam. Ne birgem. Bütünle ýoňlamam. Andan soň ana yumurka bar, men yumurka yaratmam. Kurt bar, kurt yaratmam. Ne bir sesi dur kelýär. Hem pişirýärsen, konakka kelýär, kesinde şu gübedeyni matyr çaryp koýarlar. Men şu an parat. Ne ben? Ana oşapda bu mutlu biter. Fritur mu diýip, fritur mu? Nerse.
Ну, сен Шундай сәйір сұраулар бересіз. диалог Притюрма. Құш тілі, әйе, майда. Мен менде яртам ясмак кашын. Ул бик уңайлы, шуны пакетированный ашлар бар, ул бүтне бери бар. Койна суаны саласың да, 20 минуттан тасың кире кайтасың. Юан кабак суаны ичне, беренге урына стим кабак. Мен шуны сұрау туды әлмейді. Сен менә жер белән җиргә сәдер утыртырга, өсәр үстерергә яратасың. Әйе, минем бар. Андай әйберем бар. Бу да минем медитация. Хәзерге вакытта менә 16 ноябрь минем өйдә томатлар үсеп утыра. Әйе, Ничек үсә ул сине? Минем үлән дә чыкмый. Ни кинза утырткан, мондай 3-4 чыкты да, бетте. Аю, мен одновременно бу рассаданы миңа Костяның әтисе бирде. Аны әтисе пешерге ярата, ипи пешере үземе, духовкада анасын шул рассадларында утырта башлады. Ипи миңа билейтте, син дә ятасың бугай билейтте. Аны кара шине биткән, мен утыра. Мен аны отнага бутак сипсәм инде, мен ятамар тип китергә, мен эшләп пешеп китәм мен белән, белмим аны. Сейер кешеләр инде, кыйбат барсам. Мен яратмыйм идәге гөлләрне. Мен гөл юк, менде гөл юк. Нәмә шул рассадлар. Миңа 2 ел элек Аделька Рафиалка Миләүшә гөлен бүләк иткәннәр иде. Я тунда сипсә. Юк, ул рәхәтләнеп чәчәк атып утыра. Мәйтәм, син 1 ел эчендә үлмәсәң, мин сән тәшкә тагын бер гөл алам. Яшәсен фиалка. Һәм үлмәсә, Мин фиалка ничек буласың? Миләүшә. Әйе. Һәм мин үлмәде, минем өйдә 2 гөл. Һәм теге 5 кинзаны үсемтәсе. Кешене үсмим, инде мин блогер буларак төшерәм бит инде үземнең бу рассадларымны, базиликларымны ничек үсә ул сезнең дип, мине күсмәдек чөзалар мен күрсә. Минем энергия Кабардина Игорь фритюрдагы пешерәләр. Юк, ул коры табада пешерә. Мин коры табада. Кабардина Балкарида фритюрда мойда. Булай, корыда булай икән дип әйтәм. Кыстыбыйкы. Кыстыбыйны пешерәбез. Пешереп карыйсы булыр инде бу башына шулай мактагай. Пешереп карагыз. Рецептлары бик күп, интернеттан күреп карагыз. Чишмишне аш дип, чишмишне суп. Һәм күптәннән түгел генә мин үземә электр вафельни салдым. Бу шундый хаклы кызларны. Шуны белән инде. Егетләргә дә кызык бит, егетләр үзләренә яңа рецептлар алып торалар. Мин үземә электр вафельни сатып алдым. Һәм вафельнең төрле ниләрен, рецептларын пешереп карадым. Иң тәмлесе сыр һәм сырны кушсам, иң тәмлесе шул. Мин баллы вафельләрне яратмыйм икән, шундый закусочный вафель. Һәм шпинат белән. Шпинат яратмыйм, тоже шпинатны острый була иде. Такса усал. Мин менә шундый бер әйберне укыдым, карадым интернеттан, сахар турында сөйләгән кино инде. Һәм алар чыгардылар шундый нәтиҗә чыгардылар. Сыр катыра икән. Сырга кеше күбрәк өйрәнгән, аннан аерылырга аңа авыррак икән шикелләнеп кала. Мен синне хәшкәдән арнасың да. Миңа сырдан арыну бик кыен түгел, чөнки ул бик кыйбат. Акшам юрнәс колбасны сырны, ул бик кыйбат түгел. Мин яратмыйм. Сыр косичка. Юк, яратмыйм. Чечил бик тузлы, чечнәсе. Чечил. Юк, мин адыгейский сыр яратам. Кыздырарга ятасың дигән. Юк. Анчын кыстырмысын адыгейский сырны кыздырып ашасаң, фритюрда. Шундый тәмле була, мин яратам. Мәткә диге пешерәсең дә, адыгейскийны кыздырасың да, бер зур табак салат өсен дә, шундый Дуслар, 6 минуттан соң, менә монда 7 минуттан соң безнең туры эфирбез бетәчәк. Булган сорауларыгызны биреп битерегез. Биреп белгерегез әйе. Аннан соң тагын әйтәсем килә безнең Алсу Хафизның да ПП Мейган Хафизова, Хафиз ПП Мейган дигән аккаунтларны җибәрәм, безгә язылыгыз. Алсу кайчакта татарча яза, мин бөтенләй татарча язмыйм.
Бес кісіге қызық бұл. Сен сөйлесіп дешмеш отырмын. Мына Эльмира нәрсәдер язган. Халумины кыздырсаң тәмле. Әйе, халумида бер сырның бер төрлесе, сыр турында бер кызыклы әйбер сөйлемәс кесеге. Тукай, Габдулла Тукай һәм Фатих Амирхан алар бит мәдрәсәдә укыган шәкертләр, ләкин алар синең кебек протест белдерергә ярата торган яшьләр иде. Һәм ураза вакытында булар икесе редакциядә сыр ашап утыралар икән. Сыр татарларда гомумән киң таралмаган бит. Татарлар сырдан татар халыгачлары да юк. Һәм бар редакциядә сыр ашап утыралар. Кемдер кергән редакциягә? Татар кешесе. Ураза вакытында ашап утыралар дип буларны Язганнар. Юк, ачулана башлаган. Тукай әйткән бу бит сабын ди. Сабын бу ди. Ураза вакытында сабын ашарга ярый дигән. Кайын тапканга. Үзе шулай уйлап чыгарган. Менә шундый Қызық әйбер. кызга әйбер әйсер торды. Мен бір танышым ауайға, Саудовская Аравияға деймі, ораза вақытында барған кіші енді, анда рами бітіне біреу бола екен, ішлейм екен. Отельде ашай аласың, отельде, әміне енді шәһәрде рами туалетқа кіріп ашам. Біскі. Ал штрафлы түрме yok. Урамда гомумән ашарга ярамый. Мен ничектер җиңел барам. Камилтан чыклар безгә 5 минут әле. Сезгә бик зур рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Мәсәлән, мин ураза тотканда, миңа барыбер минем янымда кеше ашыймы, юкмы, гомумән игътибар итмим. Чөнки мин белән билгеле вакытта мин дә утырам да ашыйм. Мин тоткалаганым бар, уразаны булай хасмалыкта тотмыйм. Мин яратам, белесезме, Казанда, Рәсәйдә бөтенләй пост вакытын яратам. Мин бит инде ит ашамаган кеше. Пост вакытында бөтен җирдә дә постный меню барлыкка килә. Ансын рестораннарда кала кибетләрдә дә, гипермаркетларда да төрле предложениялар барлыкка килә башлый. Итсез булган. Йомыркасыз да бит, мин йомырканы да яратмыйм. О, син аслы гөлем элдә монда икән. Менә мин шу вакытта мен пост вакытын бик ошый. Шундый булып. Шәй ичеп алыгыз. Без хәзер сезнең белән сабулашкач, шәй ичәргә барабыз. Алыгыз. Әйтәгез, мин шундый иртән торып вождениегә барам. Казанда яшәүчеләр игътибарына. Иртәгә Ләйлә сәгать 8-дә. Магистральный урамы бар. Модельный урамында йөришекмен машина. Анда зинһар бармагыз, сәгать 8-дән алып 9-га хәтлеме? 7-2-4 номерлы машинаны китсәгез, икенче якка таба йөгерегез, яме? Тиздән Ләйлә ЮХИДИ инспекторларына имтихан бирәчәк. Һәм аның правасы булачак. Син үзеңә машина аласыңмы? Мин сорыйда инде, мин инструктор сорыйда, нинди машина булачаксың дип сорады миннән. Ниндине бүләк итә инде мәйтәм. Димәк, сиңа машина кирәк. Әлбәттә, мин ниндине бүләк итәм, мин әтидән дә көтәм. Егетеннән дә, икесеннән дә одновременно ике төрле машина булса да ярый. Кызыл төс шимиңа машиналарда автомат булсын инде. Кызыл төс, автомат, бензинны әзрәк ашасын. Маркасы аның мөһим. Бентли булса, инде юк инде, мин яраталар. Без әрләшеп рәхәт. Шунда прескиле. 3 минут бар, ул шигырь 3 минут бармы? Юк, мин әзрәк кенә куям. Мин машина турында сорамакчы. Менә мәсәлән, миңа машина кирәк түгел шәһәр. Беләсеңме, ничек дисем килә? Мин дә шәһәрдә Казанда дип тә уйламыйм машина йөртүне. Мин күбрәк менә бу машинаны, бу праваны эшлим Европа барганда, анда машина алып, бер урыннан икенче урынга күчеп йөрү өчен эшләргә дип. Синең хәзер ул халыкара удостоверение булачак. Башта инде мондый Рәсәйнеке булачак. Аннан соң айда үтмичә барып эшләр инде халыкара. Анда да имтихан бирә. Юк, анда туризмны 2500 дип. Рәхәт икән. Кагасын бирә. Европада яшәүчеләр игътибарына. Мин әле бик озак булган инде Европада. Мин теге Шенген визасын эшләтә алмыйм җиттер.
Бермиләрме или Юк, эшләтмисең? менә аны барырга Кәгазьләр тутырган кирәк. документларын җыярга кирәк. Мин уже не могу, андай берне яратмыйм. Мин турфирмаларга барып, акча түләп, алар минем өчен эшләсеннәр дә, мин шуңа гына риза. Bu нәрсә җәмәгать? Без бүген 12 сәгать буена бик күп темаларга кагылдык. Күбесенчә инде алар Лерон гаиләсе белән бәйле иде. Ничек белмим. Татарларга, татар теленә бәйле темаларда булды. Гомумән төрле өлкәләрдәге кешеләрне без сында кунак буларак чакырдык. Бәлки бу туры эфирның дәвамы булыр. Кеше сорый. Кеше сорый. Сез анда кемне күрәсегез килә, безгә Инстаграмга языгыз, яме? Һәм безнең белән калыгыз, безне карагыз. Без шигырь белән бетерергә. Бу шигырьне кем язган дип уйласагыз, кем? Ләбиб Дюран шигыре. Шигырьнең исеме "Халкым минем" дип атала. Белгән булсагыз, безнең белән кушылып бу шигырьне укый аласыз. Бу хуҗасыз җирдә, илдә син әллә бер этмисең? Аш ятасың буш оямда, өрмисең вә китмисең. Халкым минем. Юк, аны Халкым минем. Авызлыклап җигелгәнсең, син әллә бер атмысың? Суыкларда катмыйсың син, сазлыкларда батмыйсың. Халкым минем. Халкым минем. Каукланып биткән илдә син әллә бер бетмисең? Сытып та карыйлар, тик син һаман бетмисең. Халкым минем. Халкым минем. Күккә омтылган буласың, син әллә бер кошмысың? Кардәшләрең күктән оча, син нигә очмыйсың? Халкым минем. Халкым минем. Әти әйтмешли, напасара. Хәерле төннәр сезгә барыгызга да. Сау булыгыз. Завершаем трансляцию. Рәхмәт барыгызга да. Рәхмәт, Назлы.